Мәдинә Маликова. Қызыл гүл. Роман. Иртә җәйнең аяз, тыныч көне иде бу. Боюга борылган кояш эре күксел шакмаклардан укмаштырып торгызылган 9 катлы йортларны, киң озын юлларны нурга кыйндырган иде. Урамнарның берсе, башкалардан киңрәге, проспект дип аталганы, сөзәк үр битенә туры килгән. Аның бер ягы тәбәнәгрәк булып, икенче ягындагы озын биналар калкулык өстенә урнашкан. Аларның нигезеннән машина юлына таба сөзәк чирәмлек төшә. Калкулыктагы 9 катлы йортның астын биләп торган зур кибет тирәсендә халык өзелми. Якшәмбе көнне кичкә таба күпләр сәбәп табып та, сәбәпсез дә ишек алларына, урамнарга чыгалар. Әнә кибет ишегеннән 60лар тирәсендәге кечерәк буйлы бер карт чыгып килә. Нужа калачын шактый ашаган булса кирәк. Тар җилкәләре салынган, кыңгырт буйлы костюмы нык таушалган, башындагы аксыл бейсболкасы кирләнгән. Әмнә күңеле хуш күренә. Кулындагы кара полиэтилен капчыгы да шактый бүлтәйгән. Бер кырыйдан зур сыра шешәсе сыры муенын сузган. Бабакай бүген генә пенсиясын алгандыр мөгаен. Дөнья түгәрәк күренсен өчен безнең картларга ни кирәк тагын? Һәр кайсы әйтер, бәхетнең иң зурысы шушы инде. Менә ул пыяла ишектән чыкты да, кибет каршындагы бетон майданчыкка тезеп куелган кызыл пластик өстәл урындыкларны күздән кичерде. Анда берән-сәрән яшь җилкенчәк кенә утыра иде. Бабай теге шешәне урталай бүлеп, тәмләп, гәп сата-сата чөмерергә үзенә иш тапмады күрәсең. Күзен кыса төшеп, бетон баскычтан аска таба атлады. Шул вакыт тротуардан Adidas томгалы зәңгәр спорт костюмы, ак кроссовкалар кигән кара чәчле, нык бәдәнле егет аңа дәште. Фирдус Садыров дип, картның чырайына текәлде ул. Әйе, Садыров, Фирдус, син... Абзый сүзен әйтеп бетерә алмады. Егет аңа ыргылды. Тирә-юньдәгеләр аны-моны абайлап өлгергәнче, бабай тимер култыкса аркылы очып, дыңк итеп чирәмлеккә барып төште. Егет аның артыннан сикерде һәм җан ачуы белән картны типкәләргә кереште. Нишлисең? Бу ни хәл? Ни ачуың бар миндә дип, чиктән тыш сызлану һәм тетрәнү аша ыңгырашты бабакай. Заһидәне хәтерлисеңме? Нинди Заһидә? Каян? Курсташыңны оныттыңмы ни? Кадермәтованы дип, егылып яткан адәмнең башына каты итеп китереп типте тегесе. Син илтеп тыктың маны төрмәгә, синме? Каян? Ничек? Тукта дип, кан саркыган иреннәре аша мыгырданды карт. Егет ярсып аны типкәли, сулышына кабып, ярым пышылдау аша Заһидә турында, төрмә турында сорый. Аның аяк астындагы карт ике кулы белән башын капларга тырышып бөгелеп килгәндә, типкән саен яшел чирәмдә әүмәкләнә иде. Тротуарда кеше җыелды. Арада ирләр дә шактый иде. Әмма түгәрәкләнеп баскан халык арасыннан һичкем кыйнаучыны тыярга, өлкән яшьтәге кешене якларга омтылыш ясамады. Кәмит күрсәтәләрмени, берни дәшми басып торалар. Ниһаять бала күтәргән хатынның эштән ургыган нечкә тавышы һаваны ярып узды. Ирләр, ни карап торасыз? Үтерә бит хәзер. Егет башын борып җыелган халыкка карады. Аннары тагын бер тапкыр картның янтыгына типте дә, иелә төшеп: "Исеңдә тот, кабахәт стукач. Мин сине җир йөзендә йөртмәячәкмен. Мортазадан булачак синең үлемең. Заһидәнең үчен кайтарам мин синнән", дип ярсып пышылдады. Аннары тирә-ягына күз дә салмыйча, эре-эре атлап,
чиремлек буйлап китеп барды. Һәм йорт почмагыннан борылып, ишек алды ягына кирип югалды. Шунда гына халык хәрәкәткә килде. Бала күтәргән хатынны янындагы карчык мөгаен әниседер шелтәли иде. Мондый җирдә авыз ачалармыни? Үзеңә китереп бәрергә дә күп сорамаслар. Аның ишегә ирләр кысылсын әнә. Икесе бер шайкадандыр әле. Алар арасына керсәң, башың исән чыкмас, дип җөпләде карчыкның сүзен янәшәдә торган юантык хатын. Алар шулай бит хәзер. Бергә оешып кеше талыйлар да, харам малны бүлешә алмыйча, бер-берсен үтерешә башлыйлар. Андыйлар белән зыйратлар тулган. Бу картны кайсы шайка кирәксенер икән, дип куйды бер ир әкрен тавыш белән. Олысы кешесе буталып бетте хәзер. Шайкаларны шул олы дигәннәр укмаштыра да инде. Син аның тәкъва кыяфәтенә карама. Күгәрчен булып юри кыланалар. Төпшенебрәк карасаң, төрмә кошыдыр әле. Берәүне дә тора салып урам уртасында кыйнарга ярамы, диде балалы хатын. Әгәр берәр гаебе бар икән, милиция тикшереп ачыкласын да судка бирсен. Кем рөхсәт иткән монда самосуд ясарга? Хатын кыйнаучының китеп барганын күреп, тәмам батырайып китте. Җиңеннән тоткан анасыннан ычкынып, баскычка таба атлады. Скорый чакырырга кирәк. Милицияне дә. Кая монда телефон, диде ул, һәм баласын күтәргән килеш кибет эченә кирип китте. Әтеге карт чиремдә шалкан ята. Башы җайсыз янтайган, мөгаен хушсыз иде. Бер ир барып аның битен шәбәкләргә кереште. Икенчесе кайсы кая таралып яткан ярты ипиен, бер бөтен булкасын, яртылаш түгелгән бер пакет сөтен, Беломор канал тәмәкесен, асфальтка ук тәгәрәп төшкән сыра шешәсен кара капчыкка тутырырга кереште. Бейсболканы алып, каккалап, шунда ук тыкты. Бераздан абзый кыймшана башлады. Иңнәреннән тарта торгач, торып утырды һәм башын тотып, як-якка чайкалды. Кузгала аласызмы, дип сорадылар аннан. Әз генә утырып торыйм да. Скорый чакырдылар анда, хәзер килеп җитәр. Бабай яңакларын капшаштырды. Пинжәк кесәсеннән бөгәрләнгән кирле кулъяулыгын алып, кан саркыган ирен читен сөрткәләде. Нәрсәгә скорый? Врачка үзем дә баралам. Кирәксә. Һәм ул янындагы ир кешенең беләгенә тотынып, аягына торып басты. Халык таралган. Тротуарда бер юантык хатын гына басып калган иде. Ни ашыгыч ярдәм, ни милиция күренмәде. Абзый ир кеше рәхмәт әйтте дә, авыш чиремлектә ава түнә атлап, әлегенә егет кирип киткән якка юнәлде. Кибеттән чыгып килгән балалы хатын: "Туктагыз, милицияне көтеп алыгыз, ичмасам", дип кычкырып калды. "Тотсыннар теге бандитны, җавапка тартсыннар. Ул нинди хәл? Көпә-көндез урам уртасында тик торган кешене үтергәнче кыйнау. Яшь кенә үзе. Шундый олы кешегә ташлана бит, ә?" Бабай кулын гына селтәде. "Менә күрдегезме?" диде юантык хатын. "Әйттем ич мин сезгә. Аларның милиция белән бәйләнәсе килмәс." Һәм хаклыгы белән горурлану хисеннән үсеп киткәндәй, кыска чал чәчле башын чөеп, үз сүзенә үзе мөһер суккандай, каты-каты басып китеп барды. Мортаза ашыгып, ишек алды аша узды да, күрше урам ягына борылды. Светофорда яшел ут кабынганында көтеп тормыйча, күксел Жигули астына керә язып, спортчыларча җиңел йөгереп юлны чыкты һәм кузгала башлаган автобус эченә сикерде. Автобус аны эче тулы кешеләр белән бергә 20 чакрым ераклыктагы иске шәһәргә алып китте. Яңа шәһәргә, дөресрәге, иске шәһәрнең сугыштан соң төзелгән зур гына бистәсендә ул бүген Садыров дигән бәндәне эзләп махсус килгән иде. Тапты менә. Тик очрашу алдан уйлаганча булмады. Мортаза автобусның арткы тәрәзәсе янына барып басты. Күп тә үтми урамнар артта калды. Күз алдыннан зур экрандагы кебек күкрәп яшәргән табигать манзарасы шуыша башлады.
Юл кырыйларына яңа яфрак ярган каеннар, юкәләр тезелеп баскан. Урыны белән алар артында авыл йортларының түбәләре чагылып уза. Тәрәзәләр йылтырап китә. Ләкин Мортаза буларның берсен дә күрмәде. Аның күз алдында әле һаман да бөрешкән карт тора иде. Нинди ямьсез, нинди көчсез ул бичара. Үз-үзен яклап кул да күтәрә алмады. Ә бит Мортаза аның нык бәдәнле, куркыныч кыяфәтле итеп күз алдына китергән иде. Бүре төслерәк итеп. Андый җанварда исә ерткычларга хас камиллек, үзенчә матурлык булырга тиеш. Бүренең һәр хәрәкәте, гамәле бүречә. Ләкин бу адәм кем ул? Бүрегә хас гайрәтнең, кайнарлыкның, хәрәкәтләрендә төгәллекнең, күз карашында аяусызлыкның эзе дә юк бит анда. Ләкин ничек соң ул үзеннән күпкә көчле, күпкә акыллы кешеләрнең тормышын, хәтта үзе белмәгән, танымаган Мортазаның да язмышын җимерә алган? Күзгә күренми торган нинди кодрәт, нинди көч бар ул бәдбәхеттә? Һич аңлап булмый иде моны. Бу адәм белән очрашуны Мортаза бөтенләй башкача күз алдына китергән иде. Ничек итеп аның күзләренә текәлеп караячагын, нинди сүзләр әйтәчәген, аннары ничек итеп үч алачагын җентекләп планлаштырып куйган иде ул. Ләкин менә минуты килеп җиткәч, ярсу ташып чыкты да планнарны оныттырды. Хәер, барбер күпмедер үч алынды. Хәзер инде ул беркадәр канәгатьлек хисе кичерергә тиеш кебек иде. Ләкин аның урынына күңеленә ачыну биләп алды. Кылынган явызлык артык зур, җәзасы исә чагыштыргысыз кечкенә булып тоелды. Уйлар буталды. Бугазга тончыктыргыч тиер утырды. Малай чакта Казакстанда Саман йортта яшәгән әбисенә кунакка кайткач, кизәк исеннән шулай булгалы иде. Уйларына мавыгып, автобусның соңгы тукталышка җиткәнен сизми дә калган икән. Инде хәзер троллейбуска күчеп, иске шәһәрнең икенче ягына кайтырга кирәк. Ул шунда сугыш елларында ук хәрби завод эшчеләре өчен салынган 2 катлы баракларның берсендә яши иде. Аның балачагы Казакстанның Семипалатинский өлкәсендә үтте. Әтисе Кырым татары, әнисе Заһидә Казан татары. Заһидә иртә вафат булып, малай 9 яшеннән үги ана кулында үсте. Урта мәктәпне тәмамлагач, армия хезмәтеннән соң биргә килеп, институтка керде. Яшәвен әнисенең бер туган абыйсы янында баракта яшәде. Мортаза 5 ел укып, аннан соң 2 ел заводта эшләгән арада башта җиңгәсе үлеп китте. Аннары абыйсы урын өстенә егылды. 2 уллары гаиләләре белән еракта яшәгәнлектән хастаны карау, тәрбияләү Мортаза җилкәсенә төште. Нык чирләде абыйсы. Бик интекте. 7 ай кузгала алмыйча ятып, ниһаять дөнья куйды. Шулай итеп, аның торагы Мортазага калды. Күпләр аңа көнләшеп карый. Шәһәрдә үз торагың булу зур бәхет инде ул диләр. Әмма Мортаза үзен бәхетле дип саный алмый. Кайчандыр 15 елга чыдаса, шул җиткән дип аннан-моннан кырыштырган бу баракларның гомере күптән узган, әмма аларны җимреп, анда яшәүчеләрне яңа йортларга күчерү турында берәүнең дә уйлаганы юк. Киресенчә, мондагыларның баш эчендә түбә бар, бөтенләй үз куышы булмаганнарны кайгыртырга кирәк башта диләр. 12 квадрат метр бер кешегә җитеп ашкан дигән сылтау белән Мортазаны заводтагы фатир чиратына да куймадылар. Шулай итеп, бу бүлмә әлегә ярап торса да, киләчәктә әйбәтрәк яшәргә өметне кискән иде. Абыйсын җирләгәннән соң аңа җиңелрәк булырга тиеш иде кебек. Ләкин хаста карау мәшәкатьләреннән аранылса да, күңелне башка авырлык, ялгызлык сагышы изә башлады. Гүяки бүлмәнең почмакларына эш пошыргыч тынлык, өметсезлек
кереп уялаган иде. Моңа өйдәге һәр нәрсәнең соң дәрәҗәдә искереп, какшап, төссезләнеп беткән булуы да сәбәпче иде билгеле. Ишектән кергәч тә сулдагы Саратов суыткычына төртелә язасың. Оннан аррак түрдә ямьсез соры тумбочка өстендә аклы-каралы Рубин телевизоры күксел экранын тондырып утыра. Уң кулда кием элгече, аннан ары янына килүгә ыңгыраша башлый торган какшау диван, аның астагы 4 почмагыннан агач шакмаклар тырпайып чыгып тора. Түр почмакта савыт-саба киштәләре. Тәрәзә буенда арзанлы клеенка белән капланган өстәл. Анда сонда куелган урындыкларның аркаларына кием салып эленгән. Биргә килеп керүгә, күз ихтыярсыздан күңелгә ям бирерлек берәр нокта, яктылык эзләп, бердән бер нәрсә тәрәзәгә текәлә. Һәм андагы юан сырлы тимер чыбыктан корыштырып ясалган тупас рәшәткәгә барып төртелә. Бүлмә беренче катта. Соңгы елларда хуҗаларның һәммәсе рәшәткә куйдырды. Кураклар шомасыз үрчегән дигән сүз таралгач, куркалар. Мортаза фикеренчә, монда кереп ни урласыннар инде югыйсә. Әмма абыйсының башкалардан калышасы килмәде. Аны аңлап та була иде. Хатыны белән икәүләп 40 елга якын заводта эшләп җыйган бөтен байлыгы шушында иде бит. Кураклар да фәкыйрнекен урлауны кулайрак күрә, чөнки байларны талау җиңел түгел, алар үз мөлкәтен саклый белә шул. Хәзер менә бу рәшәткә Мортазага гел генә төрмә камерасын хәтерләтә торган булды. Бу юлда ул кайтып керү белән акка буялган булса да, эчтән каралып күренгән шул котсыз тимер чыбыкка карады да, тешләрен шыгырдатып куйды. Заманында аның әнкәсенең күз нурларын кискән рәшәткәләр дә шушындый булды микән. Мортаза зәңгәр курткасын салып, якындагы урындыкка томырды да, шыксыз коридорга чыкты. Аргы баштагы 6 гаиләгә бердән бер аш пешерү бүлмәсенең ачык ишеге турыннан узып, шулай урта булган юыну бүлмәсенә керде. Тутак баскан колай юынгычка иелеп, краннан учына җылымса, ничектер лайлалы тоелган булганчык су агызды. Кызган муенын арт чүмечен сөрткәләде. Башын күтәреп, күгәрек топлары чебенезләре белән шуарланган көзгегә карады. Коңгырт күз төпләре кызарып чыккан. Киң борынының канатлары киерелеп тора. Чыгынкырак ияге, яңаклары тагы да нык каралган кебек. Иртән кырынырга иренгән иде шул. Ул аш пешерү ягына кереп, газ плитәсендә су кайнатып алды. Чәйнеген күтәреп, бүлмәсенә кереп китте. Ярайлы коридорда күрше Флораның 6 яшьлек малаеннан башка беркем очрамады. Мортазаның берәүне дә күрәсе килми иде. Чәй дә, май яккан прәннек тә тәмсез тоелды. Ул йөзен җыерып, чинаягын куйды да урыныннан кузгалды. Диванның тәрәзә ягына караган башы янында мәчет сурәте төшерелгән намазлык белән капланган тартма тора иде. Мортаза намазлыкны алды, аста кечкенә сандык күренде. Бу сандык ата-бабадан аңа калган бердән бер хәзинә. Аныклабрак әйткәндә, әнисенең мирасы иде. Аны егеткә соңгы тапкыр ялга кайткач, әтисе күтәртеп җибәрде. Кырымга китәргә дип торабыз әле без, улым, диде ул. Күчеп йөргәндә әйбер кара тарала, чәчелә. Үзебезнең дә язмышның ничек буласын белгән юк. Монда әнинең истәлекләре, синдә торуы яхшырак булыр. Сандыкны Заһидәгә туган ягына кайткач бүләк иткән булганнар. Аларның авылында шундый затлы әйберләр ясый белүче осталар бар икән. Ул үзе терсәк буе бер тартма кадәр генә булса да, бөтен хасиятен туры китереп, борынгыча итеп эшләнгән. Тышы кызылга буяп, ялтыравык җиз тасмалар белән шакмак ясап уратылган. Ул тасмаларга бизәкләр уелган. Кечкенә йозагында нәни генә җиз ачкычы да бар. Ачып җибәрсәң, эченә тоташ кызыл атлас ябыштырылганын күрәсең.
асыл ташлар саклый торган затлы тартма диярсең. Тик Мортазаның әнисенең якут мәрҗәннәре булмаган шул. Монда фоторәсемнәр, хатлар, төрле төстәге каләм белән язылган берничә дәфтәр генә ята. Бирегә алып килгәч тә, Мортаза аларны бер кичтә өстән генә караштыргалап, кире салып куйган иде. Шуннан соң шактый вакыт кузгатмады. Үткәннәр белән ныгытып кызыксыныр чагы җитмәгән. Андый ихтыяҗ тумаган иде әле күрәсең. Яшь кешенең үз гамнәре үзенә җитәрлек. Ләкин менә өйдә бер ялгызы калгач һәм заводта да эш нык сүлпәнләнгәч, вакытны кая куярга белми аптыраган чаклар була башлады. Элегрәк шөгыль күп иде. Заводның клубы гөрләп тора. Стадионында төрле ярышлар үткәрелә иде. Канат дигән футбол командасы шәһәрдә генә түгел, хәтта Русия турнирларында да катнашып килде. Һәм Мортаза анда яхшы уенчылардан саналды. Хәзер исә клуб буш һәм караңгы. Стадион чирәмендә кошлар гына чүпләнеп йөри. Яшь кешегә кая барырга? Җырдагыча әйткәндә, утырып уйлар уйладым диярдәй чаклар ишайды. Һәм уйларның эше узган гомерләргә барып тоташа торган булды. Өстәвенә радио, телевидениедан илдә 70 ел буе хакимлек иткән коммунистик режимның гаделсезлекләре, үз халкына карата кылган җинаятләре турында ачыктан-ачык сөйлиләр. Гәзитләрдә дә бу хакта язып торалар. Һәм аларны укыган, тыңлаган саен, Мортазаның да йөрәк түрендәге җәрәхәте ныграк сыкрана торган булды. Аның да әнисе шул гаделсезлекләрне үз башыннан кичергән. Мөгаен шуның аркасында бик иртә дөнья куйган иде бит. Хәлбуки әнисенең башта төрмәдә утырып, аннары сөргенгә җибәрелгәнлеге үсмер чакта Мортазаны бик гәрләндерә торган иде. Аның хөкемгә тартылган, атаң туган иленнән сөрелгән булса, нәсел ыруың белән мактанып, әйтик, урыс яисә үзбәк балалары кебек кәпрәеп, туш киереп йөри алмыйсың. Коммунистлар партиясе хакимлек иткән чорда гаепсезгә хөкем ителгәннәр миллионнаган булган икән дип сөйлиләр дә сөйләвен, ләкин бит барыбер шик кала. Шәхсән бу кешегә чыннан да нахак бәла ялганмы? Әллә чынлап та берәр кырын эше булганмы? Төрмә юлларын узган кешеләр турында сүз кузгалганда, мондый шикне белдерүчеләр табылып тора иде. Гаепсездән гаепләнгән диләр диюендә. Әмма тикшереп карасаң, мөгаен арты бик үк чиста түгелдер әле. Анда утырганнар бөтенесе берсе өстеннән берсе язган, берсен берсе батырган. Мондый сүзләр Мортазаның бәгыренә бик каты бәрә иде. Газиз әнкәсенең нинди дә булса гаибен түгел, һич юк, йомшаклыгын белүдән курыкты ул. Бәлки ул да төрмә газапларына, авыр җәзаларга түзә алмыйча, берәр төрле ярамаган кагазгә кул куйгандыр. Һәм шул кагаз кайда да булса сакланадыр. Менә шушылай шикләнү аркасында әнисенең башыннан ниләр узганын белү чарасына ныгытып керешә алмады Мортаза. Иң газиз кешесенең якты истәлегенә кер табы төшүдән курыкты ул. Шулай да кайберәүләрнең кайчандыр гаепләнеп, җәзага тартылган әти-әниләренең, туганнарының делларын таптырып, укып чыгулары турында ишетелгәләп тора. Кыйрак егетләр якыннарының исемен аклауны таләп итәләр, һәм шуңа ирешәләр дә иде. Ахыр чиктә Мортаза да моның чарасына керешергә карар кылды. Моңа вакыт та җитәрлек иде. Чөнки менә тагын заводтагы бар халыкны 2 атнага түләүсез ялга чыгарып җибәрделәр. Сугыш вакытында ук төзелгән бу завод су асты кимәләре өчен бик катлаулы приборлар эшләп чыгара иде. Хәзерге хөкүмәт су асты кимәләрен кирәксенми, эшләнгән кадәресе өчен дә акча бирми. Кыйммәтле приборлар, калай тартмаларга тутырылган килеш ишек алларында тау булып өелеп ята. Алга таба да болай барса, меңләгән халыкның кулы шөгыльсез, табыны иписез калачагын көт тә тор.
Хәлләр болай булганда, күңел ачып йөрисе килми шул. Җитмәсә тагын Мортазаның дус кызы Илүсә дә районга командировкага китеп барды. Иртәгә генә кайтачак. Аның белән очрашасы, бүгенге хәлләр турында сөйләшәсе бик килә иде егетнең. Нәкъ менә Илүсә китеп барганнан соң, Ямансу кичләрнең берсендә Мортаза әнисенең сандыгын актарып карыйсы итте. Чын мәгънәсендә сер сандыгы булып чыкты ул. Бүгенге хәлләрнең башы нәкъ менә шуннан. Аның сырлап бизәлгән йозагына нәни җиз ачкычны тыгудан башланды да инде. Иң элек Мортаза анда булган бар нәрсәне диванга чыгарып салды. Фотоларны җентекләп карап чыкты. Дәфтәрләрне зур диккать белән укый башлады. Беренчесен ачуга шигырьгә юлыкты. Карадакның түбәсенә болыт әле ефәген, Карадакның итәгенә дулкын бәрә күкрәген. Газраил алса җанымны җиде ятның җирендә, Илаһым, кайтар җанымны туган үскән илемә. Карадак болытларының ефәгенә төреним, Кара диңгез дулкынының бишегендә тибрәлим. Тоныш җыр. Семипалатинскида яшәүче Кырым татарларының илен сагынып чыгарган җыры дип белә иде аны Мортаза. Әмма менә бу юлы дәфтәр битенең астына башка төрле, шәмәхә кара белән язылган сүзләр күзгә ташланды. Бу шигыремне мин институтның беренче курсында укыган чакта язган идем. Шушы юллардан күсәк ясап, башыма китереп орырлар дип кем уйлаган? Ничек? Бу шигырь әнисенеке булган димәк. Мортаза моны әлегәчә белми йөргән. Күсәк ясау дигәне нәрсәне аңлата? Хәер, монысына артык баш ватып торасы да юк. Мортаза әнисенең Кырым татарларын яклап йөргәне өчен җавапка тартылганын әтисенең сөйләүе буенча белә иде. Сандыктан чыккан дәфтәрләрдә исә ул хәлләр хакында берни дә күзгә чалынмады. Сөргенгә җибәрелгән кыз белән иленнән сөрелгән Кырым татарыннан торган гаилә әлбәттә инде милиция күзәтү астында булган. Анда инде күңел дәфтәреңә дә теләгәнеңне яза алмыйсың. Ләкин сүзләрдә генәмени хикмәт? Битләре саргаеп беткән дәфтәрләрне актарганда, Мортаза әнкәсенең нәзек, назлы, серле тавышын ишеткәндәй булды. Менә тагын шигъри юллар. Тарадым чәчләремне, каралттым кашларымны, сөям дигән кеше генә ашады башларымны. Һәм шул ук битнең астына ФСК дип куелган. Кемгә киная бу? Нәрсәне аңлата? Шул төрмәгә утыртулары турында сүз бармы микән? Кем ул? ФС. Мортаза ашыгып дәфтәрләрне актарып чыкты. ФС дигән тагын табылмасмы? Хатларны караштырды. Алар арасыннан конвертсыз кәгазь килеп чыкты. Анда җыр юллары. Бәгыркәем рәхәт яшә, миннән аерылгач та. Монысында да бәгыркәем дигән сүз өстендә өстәмә бар. Вилен бәгырем. Яза башлап та тәмамланмаган һәм җибәрелми калган хат булса кирәк иде бу. Кем ул? Вилен. Соңгы дәфтәрдә моң-сагыш, әрнү турында җырлар, шигырьләр, тигезле-тигезсез эре хәрефләр белән язылганнар. Гомеренең ахырында үлем шире белән ятканда язгандыр аларны Мортазаның әнкәсе. Менә oradan минем бәхетсезлегем Садыров Фирдүстән башланды дигән сүзләр күзгә ташланды. Һәм шул ук битнең кырые буйлап тигезле-тигезсез язылганы ФС. Кайчанда булса син моның җәзасын алырсың микән? Үчем кайтырмы? Садыров Фирдүс. ФС. Иң элек менә шуның эзенә төшәргә кирәк дип уйлады Мортаза. Һәм берничә көн элек моның чарасына ныклап кереште дә.
Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Аны эзләп табу кыен булмады. Институтның кадрлар бүлегендә кайсы елны кемнәр укыганы, кемнең кая эшкә җибәрелгәне турында бөтен документлар саклана. Мортаза, әнием сездә укыган булган, ул инде мәрхүмә, аның сабакташларын бик күрәсем килә дигәч, хәленә керделәр. Кадермәтова укыган группаның исемлеген күчереп алырга рөхсәт иттеләр. Анда Садыров Фирдүс тә бар иде. Тик Кадермәтова үзе генә юк, чөнки ул соңгы курска җитә алмаган. Кадрлар бүлегендә эшләүчеләрдән сораша торгач, 2-3 кешенең хәзерге телефоны да мәгълүм булды. Мортаза шундук аларга шалтыратырга кереште. Арадан берсе, Фәридә исемлесе, шалтыратучының кемлеген белүгә өенә чакырды. Ерак барасы да түгел, шәһәр уртасында гына яши икән. Ишек ачылуга, Мортаза сәламенә кушып, хуҗабикәгә кызыл тюльпаннар сузды. Фәридәнең сулган йөзе алсуланып чыкты. Кайчандыр мөгаен сары булып, хәзер тоташ агарган, күпертеп куелган сирәк чәчле, ак чырайлы, сылу гәүдәле һәм балаларча нәзик тавышлы бу апа үзе дә назлы чәчкәне хәтерләтте. Монысы өчен чын күңелдән рәхмәт, диде ул. Аннары башын артка ташлап, янында биегәеп торган егетнең йөзенә бераз сокланып карап торды да, «Гел әниең төсле икәнсең», дип өстәде. Әнисенә охшаган ир бала бәхетле була диләр. Әйткәннәре бардыр инде. Керәйдә, сал кроссовкаларыңны. Чәй эчәрбез кара-каршы утырып. Әтиебез дә, балалар да эштә. Ә минем бүген мәктәптә дәресем юк. Залга уз. Кунак килгәч, әрле-бирле йөрерлек булмасын дип, чәйне залга әзерләдем. Мортаза як-ягына каранды. Бүлмәдә зур шкаф, фунай телевизоры, йомшак диван, кәнәфиләр бик уңайлы итеп урнаштырылган. Шкафның бер ягына бәллүр савыт-саба, затлы чынаяклар, фарфор сыннар тезелгән. Диван урындык япмалары да, пәрдәләр дә, һәммәсе алтын сусарыдан. Тәрәзә төбендә кына гөлләре чәчәк атып утыра. Уртадагы түгәрәк өстәлгә бик затлы табын әзерләнгән. Нәзек туралган сыр, колбаса телемнәре өстендә яшел бөдрә петрушка яфраклары ята. Кыйммәтле конфет тартмасы ачып куелган. Һәм әлбәттә инде кызыл тюльпаннар, җыйнак, әмма бик затлы бәллүр вазага утыртылып, өстәл уртасына урнашты. Күптәннән мондый тормышны күрмәгән Мортазаның күзләре чагылгандай булды. Әйе, табын бәйрәмчә иде. Әмма сөйләшү сагышлы һәм җанны тырный торган булып чыкты. Фәридә Заһидәнең вафаты хакында ишеткән икән. Ул Мортазаның хәл-әхвален, кайсы институтта укыганын, кайда эшләгәнен, ничек яшәгәнен сораштырып алды. Шоколад конфетны тешләштереп, куе кайнар чәйне әзәзләп йоткан арада, Мортаза аның сорауларына кыска-кыска гына җавап бирде дә, сүзне әнисенә күчерергә ашыкты. Ике генә курс бергә укып калган булсак та, онытмадык без аны, диде Фәридә. Ә минем йөрәгем түреннән ул бер кайчанда китмәде. Тулай торакта, янәшә караватларда йоклый идек бит. Ашавыбыз да бергә булды. Авылдан килгән бар нәрсәне уртак итеп, бер савытта пешерә идек. Еш кына лекцияләрдән шул хәтле ашыгып кайтабыз, бәрәңге пешкәнне көтәргә сабырлык җитми. Суганны турыйбыз да, үсемлек мае белән аш сиркәсе сибеп, нык кына тузлап, кара ипи белән сыпырабыз гына. Шуннан да тәмлесе юк иде кебек. Ул ямансу гына елмаеп куйды. Хәзерге яшьләргә сөйләсәң дә, аңлашылмый инде ул чактагы хәлләр. Ипи дә җитәрлек түгел иде бит аның. Ә шулай да күңелне төшерми идек. Син шалтыраткач, тагын бер кат карточкаларны карап утырдым әле. Нинди бәхетле булганбыз икән бит без. Ул җиңел хәрәкәт белән торып басты да, күрше бүлмәдән катыргы тышлы
зур альбом алып чыгып, Мортаза каршына китереп куйды. Альбомның тышына зур итеп кып-кызыл роза чәчкәсе ясалган иде. Эчендә кызгылт катыргы битләргә кара почмаклар белән фоторәсемнәр беркетелгән. Фәридә урындыгын шуыштырып, Мортазага каршы өстәл почмагының икенче ягына утырды. Ашарга җитми, шулай да карточкага төшәргә акча таба идек. Кара әле, синең әниң көзге янына басып төшкән. Безнең бүлмәдә бу. Менә монда ул караватына утырып тора. Монысы беренче курста чак, монысы икенчедә. Менә без ял паркында. Бусы колхозга бәрәңге алырга баргач төшкәне. Ул елларда студентларны сентябрьдә бер айга авылга эшкә җибәрәләр иде. Сезгә анысы ләкмәгәндер инде, шулаймы? Фотограф үзебезнеке иде безнең. Курсташыбыз Фирдүснең зениты бар иде. Фирдүс? Әйе, Фирдүс Садыров. Менә дигән фотограф. Безне гел төшереп торды. Сездә дә саклангандыр бит ул фотолар. Мондагыларның барысы да түгел, диде Мортаза. Чыннан да, кызыл сандыктан чыккан фотолар арасында Заһидәнең көзгә каршында, караватында, кызлар белән агачлар арасында төшкәннәре бар, әмма ни сәбәптәндер бөтен группа белән булганнары юк иде. Монысы да безнең беренче курста укыган чак, бу мин, ә менә әниең, дип ак сөякчел бармагы белән төртеп күрсәтте Фәридә. Күр әле, әниеңнең муенында нинди матур ак шарф, ачык төсләрне ярата иде ул. Шым ак, кып-кызыл, Фирүзәдәй зәңгәр килешә иде аңа. Ә мин күксел, соргылт, сирень төслене яратам. Капма-каршы холыклы идек без. Әниең ут борчасы кебек иде синең. Бер минут тик тормый, җырны да, биюне дә ул башлый. Бөтенебезне бетереп ала торган иде. Гадел иде, ачык, ярдәмчел иде. Группаның комсомол секретаре. Фәридә арык куллары белән альбом битен сыпыргалады. Ул вакытларны сез бик ачык кына күз алдына китереп тә бетерә алмыйсыздыр. 60-нчы елларның ахырын дип әйтүем. Шәхес культы күптән фаш ителгән иде ителүен, ләкин чын ирек бирелмәде. Һич юк. Әгәр сүзең коммунистлар партиясына каршы дип табылса, битте баш. Кулга алып, утыртып куялар идеме? Безнең Семипалатинскийдагы кебек. Юк, кулга алулар турында ишетелми иде ишетелүен. Хакимият халыкны кулда тотуын яңа ысулларын тапты. Салкын сугыш дигән афәт килеп чыкты. Теләсә кайсы минутта башыбызга атом бомбасы килеп төшүе бар дип котны ала башладылар. Фәридә яна уфтангандай авыр сулады. Аннары ничектер урыныннан кузгалып куеп, арада киң сулыш алып яшәүчеләр дә бар иде, диде. Сирәк, ләкин бар иде андыйлар. Апаның йөзендә соклану, горурлану катыш елмаю яктысы кабынды. Синең әниең Заһидә шундыйлардан иде. Аның бабасы шәхес культы елларында репрессияләнгән булган икән. Бөтен милкен алып чыгып киткәннәр, үзен лагерьга, Беломор канал төзергә озатканнар. Заһидә бу хакта ачыктан-ачык сөйлиде. Күп еллар узгач кына белдек. Репрессияләнгән кешеләрнең балалары безнең группада берничә булган. Ләкин улар моны теш арасыннан чыгармыйлар. Яшерәләр иде. КГБ күзенә чалынсаң, киләчәккә бар юлларыңны бикләп куячаклары һәммәбезгә көн кебек ачык иде, чөнки. Биразга тынлык урнашты. Мортаза башын игән килеш үз алдына сөйләнгәндәй, биредә дә шулай булган икән дип куйды. Заһидә курка белмәде, дип дәвам итте Фәридә. Нык уйлана иде ул, һәм уйларын башкалар белән уртаклаша иде. Ачылып китеп сөйләшеп утырган чакларда ачынып, бездә авыл халкы гомер-гомергә крепостнойлар хәлендә булды. Аларга паспорт та бирелмәде. Шул булдымы гаделлек? Безнең әти-әниләребезне үз иленең гражданы дип тә танымадылар ди торган иде. Мин үзем дә аннан ишеткәч кенә әти-әниемне чынлап торып кызгана башладым. Алай кыю уйлаучы, сөйләүче арагызда
ул бер үзе генә идемени соң, диде Мортаза гаҗәпләнеп. Пышын-пышын узара барыбыз да илдәге тәртип белән ризасызлыкны сиздерә идек инде. Беребезнең дә башына чүбек тутырылмаган. Йөрәге дә таш түгел. Сәяси анекдотлар да күп йөриде. Һәммә кеседән йодрык янау бер хәл. Һәмнә йодрыгыңны күтәреп алга ыргылу бөтенләй икенче. Безнең монда бөтенләй һава алышынмый иде бит. СССР бер тимер койма артында булса, без монда тагын бер тимер капкач астында идек. Дөрес, бер егетебез кыюланып киткән иде китүен. Тәүфыйк исемле. Ул мәктәп елларыннан ук турпаходларга йөргән, төрле яклардан килгән яшьләр белән аралашкан. Аларда фикер кайный. Әйтик, Балтыйк буе республикаларында, Украинада яшәүчеләрнең күзләре ачыграк булды. Алар анда Голос Америки радиосында тыңлыйлар иде. Җәйге каникулдан Тәүфыйк тагын да ныграк батырайып килде. СССРның Чехословакияны, Венгрияны асылда оккупацияләп торуы турында сөйли. Евгений Евтушенконың шигырьләрен укый. Ләкин Мәскәүләргә яраган безгә ярыймы соң инде? Әгәр шунда Заһидә алып калмаса, башы киткән иде Тәүфыйгыбызның. Ничек алып калды соң аны минем әни? Әйтәмиш, комсомол секретаре иде ул. Гөнаһ шомлыгына каршы Тәүфыйк комсомол билетын югалткан икән. Андый чакта ду кубып җыелыш җыялар. Билетсез калган бичараны бөтен кеше каршына бастырып талкыйлар, соңыннан каты кисәтү шәпиләр иде. Бу юлы да җыелдык шулай. Комсомолның район комитетыннан вәкил булып, уклау йоткандай турыга каткан бер егет килгән. Чырае бик караңгы. Баксаң, ул Тәүфыйкны комсомолдан куарга ук дип килгән икән. Комсомолдан гына булса, ни әйтер идең дә? Андыйны институтта да тотмаячаклар иде бит. Эш менә кая таба китте. Райкомга каршы сүз әйтеп булмый. Тукмакның үз башыңа төшүе бар. Арадан кай берәүләр авызларында ботка булгатып, "Алай ярамый шул инде. Мондый сүзләр коммунизм төзү эшенә аяк чала" дигән кебек сөйләнделәр. Тоталитар режим бу мәсьәләдә бик шәп система булдырган иде бит. Үзенә кымышау итәрдәй кешене иңелек сабакташларыннан, хезмәттәшләреннән топтата иде ул. Заһидә башын иеп тыңлап утырды да, кинәт сикрәп торып, "Ә мин каршы" дип ярып салды. Студентка уйларга ярамыймы әллә? Уйлаганын әйтергә ярамыймы? Әгәр аның фикере дөрес түгел икән, бәхәсләшегез. Үзегезнең хаклы икәнлегегезне исбат итегез. Югары уку йортына без укырга гына түгел, уйларга өйрәнергә, акыл тупларга килгән. Әле дә күз алларымда тора. Кара бөдрәләре маңгайына сибелгән. Ике бите алланып чыккан. Күзләреннән очкын чәчри. Әйе, трибун иде синең әниең. Зур кеше булачак иде. Мортаза йотлыгып, Фәридәнең күзләренә текәлде. Ул әнисен, чибәр, кыю, кайнар йөрәкле әнисен үзе күргәндәй булды. Менә нинди булган икән ул. Һәммәсе куркып калганда да дөрес сүзне ярап әйтә торган. Бу вакыйгалар турында Мортазага моңарчы бер кемнең дә сөйләгәне юк иде. Хәер, кем сөйләсен? Әнисе үлгәндә ул бала гына иде. Әтисе буларны үзе дә белмәгәндер бәлки. Шуннан ни булды соң дип ашыктырды ул Фәридәне. Шуннан да агач башын җил бора, адәм башын сүз бора дигәннәр. Әгәр дә ул сүз Заһидә кайнарлыгы белән әйтелсә бигрәк тә, иелгән башлар күтәрелде, йөзләргә нур инде. Сез дә чыгыш ясадыгызмы? Фәридә тыйнак кына көлемсерәде. Юк, минем тавыш бик зәгыйфь бит. Синең әниеңнән күпкә калыша идем. Кулымны әлбәттә Заһидәне яклап күтәрдем. Райком вәкиле ни тырышса да Тәүфыйкны комсомолдан чыгарттыра алмады. Кисәтү бирү белән шикләнделәр. Шулай итеп, алып калдык без Тәүфыйкны. Фәридә альбомның арткы битләрен ачкылады. Бу фотолар
соңгы курсларда төшкәне. Менә Тәүфыйк иң үскәрәттә укытучылар белән янәшә. Кызыл диплом алган иде чөнки. Мортаза Фәридәнең ак, сөякчел бармагы төртелгән түгәрәк фоторәсемгә текәлеп карады. Киңшә йөз, тыңнаусыз чәч, үзсүзлекне, нык ихтиярны, хәтта катылыкны белдергән киң ияк һәм күзләренең җитди, кырыс карашы. Чын ир егет. Карасына, андыйларда кызларның яклауына мохтаҗ була икән. Менә монда да бар ул, дип, альбомның тагын бер битен ачты да, олы сымак кыяфәтле, таза гәүдәле абый апаларның күмәк фотосына күрсәтте Фәридә. Бусы безнең 10 елдан соң очрашкач төшкән карточкабыз. Группабыз бик дус безнең. Элемтәләрне өзмибез. 10 ел сайын очрашып торабыз. Тәүфыйкның да килми калганы юк. Әле менә соңгысында Сочидан кайтып төште. Бер кышак розалар, зур бер тартма көньяк җимешләре белән. Бөтенебезне шаккаттырды. Кайда соң ул хәзер? Мәскәүдә аспирантура тәмамлады. Диссертация яклады. Ниндидер институтның филиалларына йөреп укыта икән. Канатны киң җыя торган кеше. Безнең мондагы тарлык, кысынкылыкка чыдый торган түгел. Ә менә монысы безнең Фирдүс. Уртадагы сурәтне күрсәткәндә, Фәридәнең кинәт тавышы үзгәреп киткәндәй булды. Мортаза кымсызланып, сыек чәче кыйыклап артка таралган, озын чырайлы ир кешенең сурәтенә текәлде. Төзек кенә йөзен эчтә баткан тар иягә бозып тора. Аннан да бигрәк күз карашы. Кайдар читкә текәлгән бу караш нәрсәнедер яшерә кебек. Кыскасы, ошамады, сөйкемсез тоелды ул Мортазага. Әнинең язмаларында бу исем бар, диде ул, теш арасыннан кысып. Шулаймы? Мөмкин булса, аның миннән сире юк иде. Ниләр язган ул анда? Бер генә җөмлә. Минем бәхетсезлегем Садыров Фирдүстән башланды дигән. Тәүфыйк та шулай ди шул. Мине дә, Заһидәне дә ул гына саткан. Тәгаен белдем дип сөйләде миңа. Фирдүсне стукач иде диләр. Ул елларда сексот дип тә йөртәләр иде. КГБның агенты була инде. Студентлар арасыннан ни эзләгән соң ул КГБ? Әллә белмисезме? Бөтен илләрдә хакимият белән ризасызлык иңелек студентлар арасында тарала. Хөкүмәткә каршы иң алдан шулар кузгала. КГБ алар арасында үзенең кешеләрен булдырмый калмаган инде. Сезнең арада күп идеме соң алар? Кем белгән? Тәүфыйк белән булган хәлләрдән соң шик туды әлбәттә. Берсе берәүдән шикләнә, икенчесе бөтенләй бүтәннән. Алайда хәзер инде мин сиңа белгәнемне әйтә алам. Дустым Заһидә хакына. Садыров турындамы дип сорады Мортаза. Һәм тавышы артыграк кискен яңгыраганын үзе дә тоеп, кыйынсынып куйды. Тик Фәридә аның соравын табигый кабул итте. Әйе, диде. Фирдүс турында. Соңгы очрашуга килгәч, Тәүфыйк миңа безне Фирдүс чаккан булган тәгаен белдем, диде. Заһидәнең утырып чыккан кеше токымыннан икәнен дә, Кырым татарларын яклап сөйләгәнен дә шул җиткергән, диде. Минем әнием Кырым татарларын яклап нишли алайды соң? Син беләсең микән? Сугыш елларында иленнән куылган башка халыкларга 50нче еллардан соң үз ватанына кайтырга рөхсәт ителгән иде бит инде. Бердән-бер Кырым татарларына гына Кырымга күчеп кайту тыелды. Нишләп белмәскә? Мин үзем Кырым татары, диде Мортаза, эчке бер горурлык белән. Асанин мин. Фәридәнең башы иелде. Ул иренен тешләде. Син миңа рәнҗемә, диде аннары. Мин Заһидәне татарга чыккан дип ишеткән идем. Кайсы татарга дип сорарга башка килмәгән. Үзебезнең милләт кешесе белән кавышкан икән дип кенә уйлап куйдым. Ялгышканмын димисездер бит. Фәридә юк дигәнне белдереп башын селекте. Күрәчәген әллә алдан ук сизде микән дип сорап куйды аннары, уйланып. Ул бит теге чакта ук
Кырым татарлары турында шундый матур шигырь язган иде. Әле дә исемдә: «Карадах болытларының ефәгенә терелим». Кырым татарларын яклап, Мәскәүгә хат оештырмакчы иде ул. Хатны заклап, җентекләп әзерләде. Группаның гомуми җыелышында тикшерик тә, һәммәбез кул куеп, Мәскәүгә җибәрик дип, бөтенебезне үгетләде. Бер көнне лекцияләрдән соң җыелыш буласын игълан итте. Хыялы иде шул безнең Заһидәбез. Фәридә хәзер дә исе киткәндәй башын чайкап куйды. «Нинди карар кабул иттегез соң?» Булмады ул җыелыш. Соңгы лекция тәмамлануга һәммәсе кузгалып чыгып киттеләр. Берсенең авылдашы килгән, икенчесенең туганы көтеп тора, монысының башы авырта, тегесенең хәле бетеп тора икән. Заһидә белән икәү утырып калдык шулай. Соңрак Фирдүс сугылып чыкты бугай, хәтердә шулайрак калган. Тәүфыйк, ул кайда иде? Тәүфыйкка андый җирләрдә катнашырга ярамый иде. Үзең дә чамалыйсыңдыр, теге чакта көчкә котылган иде бит. Бу юлы ул миңа алдан ук әйтеп куйды: «Заһидәгә әйт, үпкәләмәсен, мин ул хатка кул куя алмыйм», диде. Сез куркып тормагансыз. Җыелышка калгансыз бит әле. Дөресен генә әйткәндә, мин дә курыктым. Кат-кат үгетләдем Заһидәне. Андый хатны җибәрсәк тә шәһәрдән дә чыгармаячаклар. Мондагы органнар эләктереп алачак дидем. Кул куйган кешеләрне Тәүфыйк ишегенә итмәсләр, белеп тор дидем. Ул бөтен намуслы кешеләр куркып тора торган булса, бу дөньяны тоташ зулым басып алачак диде. Әниең Габдулла Тукай кебек бар җиһанны чиста, саф итәргә теләде. Ләкин шагыйрь дә язган бит: «Кирләнеп беттем үзем, дөньяны паклый алмадым» дигән. Хәерлегә булмас синең бу дуамаллануың, дидем. Дуамалрак иде шул ул. Хат киттеме соң? Икегезнең исемнән. Фәридә гаҗәпләнеп, Мортазаның йөзенә күз сирпеп алды. Син мине гаепләрсең бәлки. Ләкин мин ул хатка кул куймадым. Мин фәкать әниеңне ялгыз калдырырга теләмәдем. Бары шул гына. Анысы өчен дә рәхмәт инде. Димәк, җыелыш булмый калган. Әмма әнинең аны оештырырга тырышуы турындагы хәбәр органнарга барып ирешкән. Кем җиткергәнен дә белгәнсез. Мортаза альбомның соңгы битендәге карточкага текәлде. Юан гәүдәле апалар, флеш башлы абзыйлар елмаешып карап торалар. 20 елдан соң очрашканнарына сөйнешкәннәр. Киңәйгән чырайларын җирчыклар чуарлаган булса да, Мортаза икесен бер күз сирпүдә таныды. Тәүфыйк алгы рәткә, Фәридә белән янәшә урындыкка утырган Фирдүс урта рәттә алар артында басып тора иде. Заһидә кинәт юкка чыкты бит ул, дип, бик авырлык белән башын иеп сөйләп китте Фәридә. Лекциядән соң ниндидер очрашуга барасым бар дип шәһәр үзәгенә киткән иде. Шуннан кайтмады. Берәр туганнарында я танышларында куна калгандыр дип үзебезне юаттык. Гәрчә аңарчы аның бер кашында читтә кунганы булмаса да, инде икенче көнне лекциягә дә килмәгәч, деканатка кердек. Декан Василь Кабирович авылына шалтыратып белешербез, анда да булмаса милициядан эзләтербез диде. Аннары сессия башланды. Аның кулга алынганлыгы шактый вакыттан соң гына, колактан колакка гына килеп иреште. Һәм төрле имеш-мимеш чышпыш китте. Фирдүсне телгә алдылар. Мин ышанмадым, чөнки ярата иде бит ул Заһидәне. Үлеп гашыйк иде, беренче курстан ук. Гашыйк иде? Мортазаның күз алдыннан әнисе дәфтәрендәге җыр юллары сызылып узгандай булды. Сөям дигән кеше генә ашады башларымны. Әни дип сорады ул, шомлангандай агарынып. Әниң аны якын да китермәде. Бездә егет кайгысы юк иде әле. Алда ничә ел уку тора иде бит. Фирдүс исә аның артыннан ачыктан-ачык йөрде. Теңкәсенә тиеп бетте. Фәридә күпертеп куйган чал чәчле башын иеп, уйга калды. Шикләндем, уйландым,
Ләкин һич кенә аңлый алмадым, диде ниһаять. Кеше күңеле кара төн дигәннәре шулдыр инде. Соңыннан үзе дә үкенде булса кирәк. Бик озак уйга батып йөрде. Мин бер җаен туры китереп, Заһидә турында сүз катып караган идем. Берни белмәгәнгә салышты. Хәзерге вакытта судсыз нисез берәүне дә утыртмыйлар гына, диде. Берәр төрле аңлашылмаучанлык килеп чыккандыр. Ачыкларлар. Ә көз көне, каникулдан килгәч, Заһидә Казакъстанга киткән, шундагы институтка укырга күчкән дигән хәбәр алдык. Барыбыз да җиңел сулап куйдык. Мин аның адресын сорап, авылына язган идем дә, җавап килмәде. Шулай итеп, бик теләсәм дә, Заһидәнең язмышын белә алмадым. Сез Садыйровның хәзер кайда икәнен беләсезме соң? Элемтәдә тора торгансыздыр бит. Соңгы җөмләне ничектер астыртын мәгънә, эчке ачыну белән әйткәнен Мортаза үзе дә сизми калды. Фәридә сирәк аксыл керфекләрен сирпеп алды. Күңеле чыннан да бик сизгер иде апакайның. Юк, мин аның белән аралашмым, диде ул сабыр гына. Дустына явызлык кылган адәмне якын итүнең яхшы түгеллеген кем аңламый инде дигәндәй. Ләкин курсташларны очратканда аның хакында да сүз чыга. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Бер очрашканда Тауфик миңа аның озак еллар колонияда тәрбияче булып эшләгәнен әйтте. Төрмәдә димәк. Халыкча әйтсәң, шулай инде. Бездән бер курс түбән укыган берәү эчкечелеккә бирелеп, урлашуда катнашкан өчен хөкемгә тартылган да шул колонияга эләккән булган. Иреккә чыккач, Фирдүскә бик күп рәхмәтләр укыган диделәр, чөнки аның ярдәме белән берничә ел алданрак чыккан икән. Кешегә тора салып зыян кыла торганнардан түгел ул Фирдүс. Игылганны таптап үтмәс. Соңгыларын Фәридә ничектер акланырга теләгәндәйрәк сөйләде. Мортаза чәй өчен рәхмәт әйтеп, урыныннан кузгалды. Аны колониядан табып була димәк. Кайсы колония инде ул? Юк, ул колониядә түгел хәзер, пенсиядә. Андый урыннарда эшләүчеләрнең стажы башкачарак бара бит. Пенсиягә дә алданрак чыгаралар. Моннан бер ел элек хатыны үлгән дип ишеткән идек. Балалары да читтә бугай. Миндә аның телефоны бар. Соңгы очрашуда һәммәсенекен дә язып алган идем. Хәзер ул китап шкафының бер тартмасын ачып, кечкенә дәфтәрчек алды. Садыйров. Менә ул. Телефоны, адресы. Хәзер язып бирәм. Фәридә иелеп, кәгазь кисәгенә яза башлады. Аның тар җилкәләренә, шаларган кечкенә башына текәлеп карап торган Мортазаның күңелендә каршылыклы хисләр айкылды. Әнисенең яшьлек хатирәләрен саклаган, уртак тәлинкәдән суган салаты ашаган апа күңелгә бик якын иде. Шул вакытта бу нечкә хискә ирексездән ризасызлык, рәнҗеш тә килеп кушылды. Егет тамагына килеп тиелгән авыр сулышын сиздермәскә тырышып, борылып, курчак өйдә җыештырылган бүлмәне күздән кичерде. Хуҗа хатынның шактый төс салган булса да, бик килешле, пөхтә сатин халатына карады. Нинди чисталык, паклык, бер кайда бернинди тап күрмәссең. Тузан бөртеге дә юк хәтта. Ләкин ник соң әле күңел ям тапмый? Нилектән монда яшерен бер кер, өстән каплап куелган арусызлык бар кебек тоела. Инде хушлашып, ачык ишекнең бусагасын атларга әзерләнгәч, Мортаза кинәт борылды да, күзләрен кысып, Фәридәнең йөзенә карады. Ә шулай да сорамый да булмый. Сез ничек шулай итә аласыз? Апаның йөзенә аптырау галәмәтләре бәреп чыкты. Дөрес, ул егетнең инәләре тырпайганын сизгән иде инде. Тик үзенә моның сәбәбен яшь аермасы белән аңлатып, мөмкин кадәр
йомшак сөйләшергә тырышкан иде. Яшьләргә өлкәннәрне аңлау да, алар белән уртак тел табу да җиңел түгел. Әмма бу соңгы сораудан Фәридә бөтенләй гаҗиз калды. Нәрсәне нишләткән әле без? Ул бәндәнең шымчы икәнен, курсташыгыз өстеннән язганын белә торып, ничек сез аның белән бергә укый алдыгыз? Ничек бер табынга утырып бәйрәм итә аласыз? Аның белән елмаешып карточкаларга төшәсез. Фәридәнең башы иелде. Шактый уйланып торганнан соң, тормыш катлаулы бит ул, энем, диде. Аны олыгайгач кына аңлый башлыйсың. Ул чакта сез миннән дә яшерәк булгансыз. Бу юлы инде ризасызлыкка әрнү, рәнҗү ачысы да килеп кушылды. Ләкин нәрсәдә гаепли алайдык соң без аны, дип, эчке бер сызлану белән аның күзләренә текәлеп карады Фәридә. Ул бит имеш-мимеш кенә, пышын-пышын сөйләнгән сүзләр генә иде. Кешенең чырайына бәреп, син шымчы дип әйтеп буламыни? Әйтәм бит, сез ул вакытларны бөтенләй күз алдына китерә алмыйсыз. Курыктыгыз, димәк. Әйе, куркайдык. Шәхес культы елларында туган балалар шул без. Ана карынында ук курыккан. Әмнә бу соңгы карточка. 20 елдан соң төшкәне. 20 елдан соң 3-4 сәгатькә очрашкач, шуның ише бәхәс куптарып буламы? Аннан ни файда? Мортаза борылып, бусага аша атлады. Тукта, дип аның артыннан чыкты Фәридә. Рәнҗеп китмә миңа. Шалтырат яме? Телефонны беләсең. Урам буйлап атлаган сайын Мортазаның ачуы көчәя барды. Демәк, аның әнисе белән бергә укыган, янәшә караватта йоклап, бер табактан ашаган кешеләр, ул кулга алынгач, коткару өчен кылда кыймылдатмаганнар. Аны кара әләк белән төрмәгә тыккан кешегә берәр сүз әйтү түгел, кырын да карамаганнар. Киресенчә, һаман дус күреп, үз итеп яшәгәннәр. 30 ел буе. Ничек ул алай? Ничек бу мөмкин? Бөтен явызлык нәкъ менә шундый астыртын эш йөртүче хаиннардан башлана бит. Ул шулай бернинди җәзасыз калырмы? Гаделлекме бу? Бу сораулар Мортазаның бәгырен утлы тимер кебек кидерә иде. Ул шундук кулындагы кәгазь кисәгенә язылган адрес буенча яңа шәһәргә китте. 9 катлы йортның 7нче катына күтәрелеп, коңгырт төскә буялган ишекнең төймәсенә басты. Эчтә тавыш тын ишетелмәде. Баскычтан менеп килүче карчык тыны кысылып туктады да: "Сез Фирдус Максутовичкамы?" диде. Әле генә кибеткә кереп китте. Миңа каршы булды. Мортаза уска төшеп, кибет ягына юнәлде. Теге залимгә үзенең кемлеген әйтеп, чырайына туры карамакчы иде. Әнисе хакында теге елны ниләр язганын сорамакчы иде. Ләкин картның канагать кыяфәтен күргәч, кинәт мие томаланып китте. Ул нишләгәнен үзе дә аңышмыйча баскычка сикерде. Һәм менә хәзер үзенең бу дуамаллыгын аңлаудан гаҗиз булып, кызыл сандык янында утыра. Фоторәсемнән аңа көзге каршында баскан кыз көлеп карап тора. Бәхете ташып, куаныштан балкып, кем тартып алган аның бу өченуын, талпынуларын, кем кискән бәхетен, гомерен кем кыскарткан? Хәзер инде бераз суынгач, моңа бер Садыров кына гаепле түгел икәнлекне аңлый башлады Мортаза. Шымчы бит ул кемнәрнеңдер кулында коралгына. Ул ни сөйләмәстә нәрсә язмас. Төп хикмәт аның сүзен тыңлап, язганнарын укыган кешеләрдә. Мортазаның әнисен кулга алучыларда, аның өстенә нахак гаеп иеп, суд каршында бастыручыларда. Төрмәдә чакта аның исәнлеген какшатучыларда. Әйтә торган иде бит Мортазаның әтисе. Төрмәгенә кыскартты әниңнең гомерен дип. Менә шул залимнәрне табарга тиеш иде Мортаза. Нишләткәннәр аның әнисен? Шуны белергә һәм үчен алырга.
Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Кибет янындагы ширемлектә аңына килеп аягына басканнан соң, Фирдәүс бик тупыллар, кайнар белән күләгәләнгән ишек алды ягына китте. Каршыдагы 9 катлы йортның подъездына кереп, 7нче катка күтәрелгәч, калтыранган куллары белән тимер ишекнең йозагына зур ачкычын кертә алмый азапланды. Ниһаять фатирына кереп, кулындагы кара букчадагы ипине аш бүлмәсенең таплы өстәленә, сөтне кыршылган Саратов суыткычына бушатканда, нишләгәнен аңламады. Сыра шешәсен ачты. Оннан пышт итеп тавыш чыкты. Башка вакытта йөрәкне җилкендереп, кәефне күтәреп җибәрә торган бу аваз бүген колакка барып та ирешмәде кебек. Ул булганчык сары сыекчаны өстәлдәге кызыл әтәч сурәте ясалган калын пыялак кружкага куйды да гылкынып эчә башлады. Әмма башка чактагы кебек тәнгә рәхәтлек хисе тора алмады. Фирдәүс артсыз каты урындыкка ишелеп утырды да, терсәкләрен өстәлгә терәп, башын ике учына салды. Кулына дымсланды. Аның ирененнән кан саркый. Шешенгән бите борыны кызышып сызлый, башы шаулый, эче авыртайды. Әмма барыннан да бигрәк бәгыренә кадалган утлы ук сыкрандыра иде аны. Ул укны кара чәчле, ут күзле егет китереп кадады аңа. Кем ул? Хәер, нигә сорап торырга? Моңарчы бер кайчан очрашканнары булмаса да, Фирдәүс аны таныды. Заһидәнең улы иде бу. Кайчанда булса килергә тиеш иде ул, һәм менә ниһаять килде. Синең өчен үч алырга килде, Заһидә. Хәзер инде син шушы ярсуыннан шашкан егет рәвешенә кердеңмени, Заһидә? Мондый булу килешми сиңа. Бөтенләй башка төрле идең бит син. Күперенке иреннәреңнән елмаю китми. Кара бөдрәләрең астында янып торган кыңгырт күзләреңдә дәртле очкын сүнми иде. Көлү тавышыңнан тулы бер кыллы оркестр уйнагандай тулай торакның коридорлары шыңлап тора иде. Тирә-юнеңә күзгә күренмәс нур тибрәнешләре, тарту көче тарата идең син. Китапларда язалар бит. Роковая женщина диләр. Үзенә карата тыелгысыз, акылдан шаштырырлык сөю хисе кузгата торган гүзәл зат. Һәм үзенә гашыйк булганнарны хәлакәткә илтә торган сихер иясе. Кармен, Клеопатра. Андыйлар белән бер сукмакта кара-каршы очрашудан Ходай сакласын. Ә менә Фирдәүсне Заһидә белән очраштырды язмыш. Маңгайга маңгай бәрелештерде. Ул теп-тере кебек күз алдына килеп басты. Тик шаулап көлеп түгел, язгы бер кичтәгечә ачулы ярсу булып. Хәтер шуңгылында кинәт җанланды да, булай да сызланып торган бәгырне күзләреннән ургылган ялкын теле белән өттеп алгандай итте. Нәфрәт уты иде бу. Җирәнү катыш, күрә алмау хисе. Башка бүтәннәр бу ачык чырайлы кызның якты, нурлы күзләреннән яшен кебек үтергеч ут бөркелүен күз алдына да китермиләрдер. Фирдәүскә генә бәрде ул яшен. Уты аның гына йөрәген кидерде. Һәм ярасы бөтен гомергә җитте. Шуның аркасында, фақат шуның аркасында гына ул мантый алмады. Фирдәүс сары тырнаклы каты бармаклары белән зәңгәр язулы беломор кабын йыртты. Папирос алып, җәрәхәтле иреннәре арасына тыкты. Аннары кабызып, олы бүлмәгә керде. Иске диван, какшау өстәл, кечкенә генә каршылган китап шкафы һәм аның киштәсендәге Рубин телевизоры белән җиһазланган бер бүлмәле бу фатир аның бу дөньядагы соңгы куышы иде. Хатыны вафат булганнан соң 3 бүлмәле фатирны бүләргә туры килде.
Чөнки килен кайната белән яшәргә теләмәде. 40 ел буе армый-талмый хезмәт итүенең әҗере менә шушы булды. Ә бит ул үзенең ватанына башкалардан икеләтә артык хезмәт күрсәткән кеше. Һәм менә шулар өчен бирелгән бәя. Ышанычка, көчкә ялгарлык пенсиядә, эшеннән җан җылысы качкан шушы куыш. Хәлбуки яшьлегендә ул һич кенә дә бүтәннәрдән ким булып калырга теләмәде. Киресенчә, бер башка өстен булырга ашкынды. Һәм үзен моңа хаклы дип тә саный иде. Әмма теләгәнчә күтәрелеп булмады. Укуда уртачадан уза алмады. Кая инде ул гел 5-легә укыган Заһидәгә җитү. Шул хәтле алдынгы энергияле иде ул кыз. Сабакташлар имтиханга керер алдыннан Кадермәтова байрагы астында алга, җиңүләргә дип шаярта торганнар иде. Инде егетләр белән бил алышып шаярашуларга, спорт белән шөгыльләнүгә килгәндә, Фирдүс ачыктан-ачык көрәшкә чыгарга бер кайчан да атлыгып тормады. Чөнки җиңелсә, гарлегеннән шул хәтле үзен үзе талый, үзгәләнә, хәтта күзгә күренеп, суырылып китә, ябыга иде. Җиңелү, калышу берәүгә дә куаныч китерми билгеле. Шуңа күрә һәркем кай ягы белән булса да алдырырга, ягъни кимсенеп яшәүдән саклый торган калкан булдырырга тырыша. Шуңа гына ул үзен чын ир-егет итеп тояла. Ул калкан берәүләрдә беләк көче, икенчеләрдә акыл үткенлеге, я булмаса җыр тел, кешеләрнең күңелен җәлеп итә торган сөйкемле сөяк ниһаять. Кызганыч ки, язмыш Фирдүскә буларның берсен дә бирмәгән иде. Шулай да аның өчен андый эчке бер калкан үзен башкалардан өстен итеп тоярга, хәтта рәнҗеткәннәрдән үч алырга бик үтемле бер чара табылды. Дөрес, аны ачыктан-ачык күкрәк турыңа чыгарып куярга ярамый иде. Бу калкан Габдулла Тукай шигырендәге таз малайның күлмәк астыннан килгән подносы кебек эчкә яшерелеп, кимсетү укларын үткәрмәү өчен хезмәт итә иде. Иптәшләре үчекләп кабыргасына төрткәндә, яисә маңгаена чирткәндә, яки шаян сүз белән чеметтереп алганда, ул сабырлык саклый, елмаеп кына җавап бирә. Ләкин аның бу елмаюы эчендә үчен кайтару ышанычы, һәм ул ышанычтан туган яшерен тантана ята иде. Көлегез көл, елар чакларыгыз алда әле. Иманыгызны өшкерәм әле мин сезнең, диде ул эченнән генә. Һәм бу рәвешле тантана итү, башкалардан өстенлекне тою өчен аңа баш күтәрми китапханәдә утырырга да, тирләп пешеп гантель уйнатырга да, стадионда туп куарга да, бәгъзеләр кебек тимер караватның матрасын алып ташлап, җәймә җәеп кенә йокларга да кирәкми иде. Аның кодрәте, каләме очында иде. Әйе, күзгә башка чалынмыйча гына билгеләнгән урынга барырга да, теләгәнеңне язып, өстәл артында, каршында утырган 30лар тирәсендәге казах кыяфәтле Тактагулов фамилияле абыйга биреп кайтырга. Нәкъ менә шушы адәм Фирдүскә беркем белән дә бәхәскә кермәскә, узышмаска, көрәшмәскә, киресенчә, һәммәсе белән дус булырга киңәш итеп тора да иде инде. Бу яшерен эш өчен нилектән Фирдүсне сайлап алганнардыр, анысын Тактагуловтан сорап булмый иде билгеле. Әмма егет үз-үзенә моның сәбәбен минем ышанычлы, нык рухлы икәнемне күреп алганнардыр мөгаен, шуңа хезмәттәш итеп сайлаганнардыр дип аңлата иде. Хезмәттәшлек исә Фирдүс өчен көтелмәгәнчә башланды. Беренче курста укыганда, декабрьнең бер кичендә Фирдүсне Тулай торактан чакырып чыгардылар.
Тышкы ишек төбендә аны бер ят егет көтеп тора иде. Сине иртәгә сәгать 4-кә совет кунакханәсенә чакырдылар, диде ул. 22-нче бүлмәгә килми калма һәм бу хакта берәүгә дә әйтмә. Ул ничектер серле итеп, кашларын күтәреп, авызын бүлтәйтеп куйды да, урам яктан ишеккә таба борылган 2 егетне күреп, ашыгып китеп барды. Фирдус аның артыннан аптырап карап калды. Кунакханәдә кем көтсен инде? Авылдан килгән берәрсе булуы ихтимал. Алай дисәң, авылдаш белән очрашуның кайчан сер булганы бар? Әллә берәр кызмы? Әйтик, Заһидә булса? Бу тиле уй иде билгеле. Нишләп инде Заһидә аны кунакханәгә чакырсын? Аның кыңгырт күзләренең карашы Фирдус өстеннән шуп кына узала баса. Сәламенә дә ничектер аңышмыйчарак кына, әдәп саклап кына җавап бирә. Хәер, кызларның күңеле дигәнче үзгәрә дә төрләнә бит ул. Бүген болай, иртәгә тегеләй. Бәлки, берәр төрле бәйрәмдер, әйтик, кемнеңдер туган көне. Андый җиргә парлашып бару яхшырак. Бер кичкә генә булса да, Заһидәнең егете булып торсаң, Ләкин икенче каттагы, пәрдәләре ябылган ярым караңгы бүлмәдә Фирдусны Заһидә түгел, казах кыяфәтле, таза гәүдәле, кара костюмлы кеше каршы алды. Сәер иде бу, серле иде. Алай гына да түгел, шомлы иде. Ни кирәк бу адәмгә? Утыр әйдә, Фирдусинекәш. Мин Сәет исемле, фамилиям Туктагулов. Сәет абый дисәң дә була, диде ул, исәнләшкәннән соң. Аның калын тавышы йомшак, ягымлы ишетелде. Күзләре көлемсерәп карады. Синең белән бу мәсьәләдә киңәше буласы бар иде. Нәрсә турында? Синең киләчәгең турында, диде Сәет, уйланганда итеп. Синең үзеңнең генә түгел, барыбызның да, хәтта илнең язмышы турында бераз фикерләшеп алсак каршы булмассың бит. Әллә вакытың юкмы? Берәр кая ашыгасыңмы? Әмма Фирдус ашыгам дип кире чыгып китәргә ярамаганын сизенгән иде инде. Студентлар арасында кайберәүләрнең махсус органнар белән бәйләнгән булуы, Коммунистлар партиясына, Совет властена каршы ялгыш кына ычкынган һәр кыек сүзне анда җиткереп тору турында чыш-пыш пышылдашалар иде. Фирдусны да тегеннән сак бул, моның янында авызыңны чамалап аш дип кисәтүчеләр булгалады. Үзе дә шыраңгыра түгел. Казах абый ачыктан-ачык әйтмәсә дә, нинди кармакка килеп капканын тиз аңлады ул. Һәм студентларның үз иптәшләре өстеннән әләк ташыган стукачларга мөнәсәбәтен яхшы белгәнгә күрә, беренче минутта ничек тә булса шомагына ычкынырга кирәк моннан дип, эшеннән генә катгый карарга килеп тә куйды. Абыйның нияте исә һич тә кешеләрне начар юлга тартуда түгел иде кебек. Ул Фирдусның ничек укуы, ниндирәк фәннәрне яратуы, ата-анасы белән кызыксынды. Өлкән буынга бик авырга туры килде шул. Сугышны да күрде алар. Аннары илнең җимерелгән хуҗалыгын торгызуда алар җилкәсенә төште дип көрсенеп куйды абый кеше. Әтиең сугышта булгандыр бит. Фирдусның әтисе Максутның сугыш кырында аягын калдырып кайтканын Туктагулов мөгаен белә иде. Алай да әтисенең хәленә керү егетнең күңелен нечкәртеп, әңгәмәдәшенә карашын җылытып җибәрде. Әкренләп кенә сүз әле дә сугышларның тынып тормауына, империалистларның торган сайын Совет иленә каршы ныграк теш кайравына килеп тоташты. Дошман хәтәр, мәкерле. Ул безнең илне төрле яктан уратып алган. Хәрби базалары көнбатышта да, көньякта да шикләребезгә терәлеп тора. Аларның ниятен алдан белеп тору, аннан да бигрәк халыкның рухи бердәмлеген саклау һәм ныгыту бик мөһим. Атом сугышын булдырмый калу, инде булган очракта дошман явын тиз арада тармар итү өчен илнең һәр намуслы гражданины кулыннан килгәнне эшләргә бурычлы. Безнең разведка
Контрразведка шуңа хезмәт итә дә инде. Уңышлы эшләүче бер разведчикның башкарган эшләре кайбер очракларда бөтен бер армиягә торырлык була. Фирдус башка күп малайлар кебек үк разведчиклар турында күп китаплар укыды. Аларның фидакарлыгына, батырлыгына, зирәклегенә, ныклыгына сокланып туймады. Кемнең генә шундый буласы килмәс икән. Токтагулов егетнең ниләр уйлаганын, кичергәнен үтәли күреп тора. Сүз сөрышен, әңгәмәдәшенең йөрәк тибешенә көйләп алып бара иде. Хәзерге вакытта дөньяда салкын сугыш барганда, империалистларның аны теләсә кайсы минутта кайнар сугышка әйләндерү ихтималы булганда, разведканың әһәмияте оторы арта бара. Бу өлкәдә эш алып бару өчен безгә нык ихтиярлы, фидакар, күзәтүчән, игътибарлы, нык рухлы яшьләр кирәк. Кунакханәнең караңгы бүлмәсендә булган бу сөйләшү менә хәзер, 30 елдан артык гомер узганнан соң, Фирдус картның хәтерендә бөтен нечкәлекләре, төсмерләре, күңелдә кузгалган каршылыклы хис тойгылары белән яңарды. Дөп-дөрес иде Токтагуловның сөйләгәннәре. Фирдус аларга хәзер дә кул куярга әзер. Шул чорның күпчелек яшьләре шулай уйлый иде. Алай гына түгел. Коммунизм төзү өчен, совет властен яклау өчен бөтен көчен, кирәк булса, гомерен бирергә әзер иде алар. Шулай түгел иде дип кем әйтә алар? Токтагулов егет күңелендә кузгалган шушы дулкынга атланып алды да алга таба китте. Сугышны булдырмау, ул бит әле шикнең теге ягындагы дошманның мәкерле планнарын алдан ук белеп туру дигән сүз генә түгел. Алар безнең илне эчтән таркатуга да ифрат күп көч куялар. Халыкның ышанычын, үзәген, иманын сындыру өчен миллиардлаган акча түгәләр. Америка разведкасы идарәсенең элеккеге башлыгы Аллен Даллесның ниләр язганын беләсеңме? Юк. Даллесның мәкерле планнары белән Фирдус аңарчы таныш түгел иде. Баксаң, ул адәм актыгы сырны эчтән таркатуның ифрат әшәке ысулларын тәкъдим иткән икән. Совет кешеләренең әхлагын җимерергә кирәк дигән ул. Моның өчен аларга шундый кинофильмнар җибәрергә, шундый китаплар язарга, яшьләрне шундый җырлар белән мактырга кирәк ки, яңа буын үз рәхәте артыннан гына чабарга өйрәнсен. Ата-анасын да, ватанын да кайгыртудан бисен, акчаны, алтынны Алла урынына куйсын. Шуңа ирешсәк, СССРны җиңү өчен безгә атом бомбасы да кирәк булмаячак. Ул үзе таркалып бетәчәк дигән ул хаин. Халыкара империализм безгә каршы көрәшнең нинди юлын сайлаганын аңладыгызмы инде? Кешенең җанына һөҗүм бара. Әгәр дә без хәзерге яшьләрнең ни уйлаганын, нәрсәгә омтылып яшәгәнен даими белеп тормасак, оттырачакбыз. Халыкның сулышын ук белеп торырга кирәк безгә. Бу әлбәттә кемгәдер кыенлык китерү, зыян салу өчен түгел, һич юк. Ежов, Берия заманнары. Сталин чоры күптән үтте. Ләкин бер генә дәүләт тә үзенең ичке саулыгын кайгыртмыйча, халыкның уй-фикерләрен белмичә яши алмый. Буларга каршы ни әйтәсең? Кыскасы, озакка сузылган бу әңгәмәнең ахырына таба Фирдусның күз карашы яктырды, сынынып, җилкәсе киңәеп киткәндәй булды. Әлбәттә, күңелнең иң тирән җирендә нәрсәдер тынгысызлап, борчып тора. Монда ниндидер бер якка тайпылу, кер табы бар иде шикелле. Ләкин башкалардан өстенлек алу, бик мөһим бер яшерен сергә ия булу тойгысы бу шикне чигендерде. Аннары тагын шунысы, бу сиңа 37 ел түгел. Хәзер берәүне дә контрлыкта гаепләп терәп атмыйлар. Разведка, контрразведка һәр илдә бар. Андый органнар белән элемтәдә торуның киләчәк өчен файдалы булуы да ихтимал. Токтагулов
Моны ачыктан-ачык вәгъдә итмәсә дә, киная ясады бит. Димәк, калганы Фирдүснең үзеннән, аның сизгерлегеннән, төгәллегеннән, сер саклый белүеннән торачак. Бу очрашудан ул ничектер очынып, канатланып чыкты. Шуннан соң алар Токтагулов белән төрле кунакханәләрдә очрашкалый торган булдылар. Икенчеме, өченчеме тапкырында шунысы да ачыкланды. Бу шөгыльнең бераз әҗере дә булачак икән әле. Монысы инде 4 балалы сугыш инвалидының студент улына бер дә артык түгел иде. Кем аңа таш атала? Үз ватанының серен дошманга саткан хыянәтче түгел дә ул, кирсенчә, ил иминлеген кайгырткан патриот. Хода шаһид, ул бер генә мәртәбәдә бер кем турында да нахак сүз язмады. Токтагуловның каршына утырып, кәгазьгә тезгәннәре чын дөреслек иде. Һәммәсе кеше алдында кычкырып әйтелгән сүзләр. Көлешә-көлешә тыңлаган анекдотлар. Әйтик, менә берсе. Тауфикның сөйләгәне аеруча хәтергә сеңеп калган. 3 яшь егет туйга әзерләнәләр икән ди. Берсе француз, икенчесе американ, өченчесе урыс егете ди. Французның кәләше 18дә, Американыкы 40та, урыс егетенең булачак хәләл җефете 70тән узган икән. Ни өчен сез нәкъ менә шушы кешене гомерлек яр итеп сайлап алдыгыз дип сораганнар ди булардан. Сөйгәнем яшь, чибәр, дәртле, аның өчен җаным фида дигән француз. Булачак хатынымның элеккеге ире вафат булган, миллионнар аңа калган, гомерем буе балда майда йөзеп яшәячәкмен дип җавап биргән американ. Сез дип гаҗәпләнеп караганнар урыска. Минем кәләшем Владимир Ильич Ленинны үз күзләре белән күргән, моннан да зур горурлык бармыни дип мактанган урыс. Фирдүснең дә йөрәген мүк басмаган. Буларны язганда ул үзе дә: "Сез коммунистлар чыннан да шундый бит. Мин шуны йөзегезгә бәреп әйтә алам" дигән сыманрак ичке бер кинәнү кичерә иде. Бу мәсьәләдә Токтагулов аның тизгенен озынга җибәргән иде шул. Без сиңа теләсә нәрсә сөйләргә рөхсәт итәбез. Партияны, совет властен күпме сүксәң дә гаепләмәбез. Тик башкаларның гына теле шишелсен дә эчендәге тышка чыксын дип очрашкан сайын искәртеп торды ул. Коммунистлар партиясының башында бер аягы белән кабер якасына баскан, сөрсегән картлар утыру турында анекдот сөйләүчеләр, авыл халкының соңгы елларга кадәр крепостной хәлендә булуыннан зарланучылар, Чехословакиядә, Венгриядә булган бәрелешләр турында чын дөресен әйтүчеләр хакында язды Фирдүс. Берничә тапкыр Тауфикны да телгә алды. Онсыз булмады. Чөнки сәясәт турында сүз кузгалды исә, аеруча кызып китүче һәм иң кискен фикер йөртүче шул иде бит. Ләкин Фирдүс бер кемгә дә яла якмады. Бары тик күргән, ишеткәннәрен генә язды. Дөрес, бу очракта фақат бер тапкыр гына өстәп җибәрелүен. Моның өчен бик җитди сәбәп бар иде шул. Кайнар хис, йөрәкнең тыелгысыз талпынуы аңарчы үзе дә уйламаган, алдан әзерләнмәгән сүзләрне каләм өченнән куйды да куйды. Башкалардан яшерен сире, алардан аермалы бер олы максаты киләчәктә разведчик, ягъни туган илнең бер үзе бер армиягә торырлык яклаучысы булу мөмкинлеге Фирдүсне нык үсендереп җибәргән иде. Һәм бу аның Заһидәгә булган мөнәсәбәтендә дә кыюлык өстәми калмады билгеле. Хәзер исенә төшергәндә, ул чакта артыграк кызып кителгән кебек тоелуын. Ләкин яшьлекнең януларын картлыкның кыршайып каткан аршыннары белән үлчәп булмыйдыр шул. Әйе, ярата иде ул Заһидәне. Кем әйтә, Таһирдан артык яратучы булмаган дип. Кем сөйли Мәҗнүн мәхәббәтеннән көчлесе юк дип. Фирдүс эчендә янган утларның кызулыгын үлчәп караганыгыз булдымы сезнең?
Аның Таһирдан, я Мәҗнүннән айырмасы хисләренең зәгыйфлегендә түгел, бәлки мәгъшукасының Зөһрә я Ләйлә кебек булмавында иде. Тигезсез мәхәббәт иде бу. Андый гыйшыкның ачысы бәгырне бигрәк тә нык талый икән. Сабыр итмәде түгел Фирдүс. Түзде. Сер бирмәскә тырышты. Ләкин гыйшык дигән нәрсә кешенең акылын ала. Бөтен ихтыярын сындыра шул ул. Аннары тагын көнләшү дигәне дә бар бит әле. Группада Фирдүс бердән-бер егет түгел. Арада кызларны гел үзләренә генә каратып торганнары да бар. Тел бистәсе Тәүфикны гына алана. Теге чакта комсомол җыелышында аны яклап ничек чәчрәп чыкты Заһидә. Гаделлекне яклыйм дип кенә микән? Бәлки күңелендә башка хисләр дә кайныйдыр. Кыскасы, әле топмаганда килеш югалтудан курка иде Фирдүс. Лекцияләрдә башы ихтыярсыздан гел Заһидә тарафына борыла. Институттан тулай торакка кайтканда, аяклары үзләреннән үзләре гел аның артыннан атлый иде. Бер көнне кызларның Заһидәнең янтыгына төртеп, бер елмаеп карасана инде шуңа, аннан гына укан куелмас дип, шырык-шырык көлешкәне колакка килеп иреште. Әгәр дә ул чытлыклар аның эчендә ургыган ялкынны белсәләр икән, телләре аңкауларына ябышып кибәр иде. Ахыр чиктә Фирдүс үзенең чигенер җире калмаганын аңлады. Ул барбер кызны үзенә каратырга тиеш иде. Чираттагы очрашуда Токтагулов биргән акчаны үзенә тотмады. Егетләрне сыйларга бер ярты белән бер пачка беломорлык кына бүлеп алып куйды да, калган бөтенсенә Красный Москва дигән кыйммәтле хушбуй алды. Май бәйрәме алдыннан иде бу. Бүләк бирергә үзенчә бер сылтау да бар иде кебек. Андый чакта студентлар җыелышып табында оештырып ала. Заһидә бүлмәсендәгеләр дә бәйрәм өстәле ясадылар. 4 кызның икесе янына егетләр дә кирип чыкты. Фирдүсне генә чакыручы булмады. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Икенче көнне институт залында кичә узды. Гадәттәгечә инде башта концерт, аннары танцы, ягъни биюләр. Вальс көе уйный башлауга, Фирдүс зал аша диварга елышыбрак, бик үк күзгә ташланмаска тырышып, Заһидәгә таба китте. Егетләрнең күбесе вальс бии белми, шунлыктан кызларның да шактые читтә басып кала. Фирдүс ул биюне махсус өйрәнеп куйган иде. Заһидә белән биер өчен. Алай да урыныңнан кузгалганчы тагын бераз уйланырга кирәк булгандыр. Заһидә аның белән бик сирәк бии. Анда да кызганганга күрә генә ризалашканы сизелеп тора иде. Ләкин әлеге дә баягы шул аякларның акылга буйсынмавы бит. Аннары кичәгә килер алдыннан егетләр белән теге яртыны сындырып куйганнар. Ул да күңелгә күбәләк канаты куйган иде. Заһидә исә бу юлы гадәттәгедән дә кырыс кыланды. Ял итәм әле генә диде дә башын читкә борды. Кара бөдрәләре сирпелеп, алсу нәфис колак бөтөркесе күренеп китте. Алкасының кашы җемелдәп күзне чагылдырды. Нәкъ шундый минутларда нечкә муенын сузыбрак, йомры ияген чөя төшеп, бөтен торышыннан гыррулык бөркеп торганда, Фирдүскә айруча газиз тоела иде ул. Кулыннан тотып, зырылдатып тартып китереп, кочаклап аласы иде дә бит. Мен күз алдында тарткалашып булмый. Башны иеп, борылып китүдән башка чара калмады. Ул залдан ук чыгып китте. Ишек алдында язгы төннең тынгысыз караңгылыгы кочагында якты тәрәзәләрдән
саркыган дәртле көйләрне тыңлап, ялгызы шактый озак басып торды. Бер-бер артлы 3-4 папирос тартты. Биламорны. Аның белүенчә, илнең чын ирләре айруча сугыш вакытында утлар, сулар кичкәннәре нәкъ менә шушы папиросны ярата иде. Ниһаять, кичә тамамланды. Халык таралыша башлады. Шыр-шу килеп, көлешеп, яшьлек алгысавыннан, бию дәртеннән йөрәкләре җилкенгән кызлар чыкты. Кайбер бәхетле егетләр җанга якын ярларын култыклап алып, читкә, язгы кичнең хуш исле иңгеренә алып кереп киттеләр. Фирдүскә исә бер төркем кызлар артыннан бераз ара калдырып, ияреп кайтырга гына калды. Тулай торакка кайтып җиткәч, ул батырайып, караңгылыктан чыкты һәм Заһидәнең каршына барып басты. Бер генә минутка мөмкинме? Нәрсә тагын? Фирдүс кесәсендәге кырлы-сырлы хушбуй шешәсен капшады. Бер генә сүз. Керә торыгыз, мин хәзер, диде Заһидә кызларга. Фирдүс аны терсәгеннән тотып, ишек өстендәге лампа яктысыннан читкәрәк, янәшәдәге тупыл төбенәрәк алып китте. Яшел агачның кәүсәсендә җан иясенең тамырларындагы кан алгышы кебек дым тибенгәне сизелә. Берләреннән әшкелтем татлы сагыз исе аңкыйды. Фирдүс кабаланып кесәсеннән шакмаклы шешәне чыгарды. Минем сиңа бәйрәм бүләгем бар иде, диде. Дулкынланудан сынып киткән пышылдау белән. Соңардым инде бераз. Ләкин яз дәвам итә бит әле. Ул бүләген кызның салынып торган учына сынды да, төшеп китмәсен өчен сул кулы белән аның бармакларын кысты һәм уң кулы белән иңеннән кочып алды. Калтыранган түшен кызның вак бизәкле ситсы күлмәк белән генә өртелгән күкрәгенә терәде. Кызышкан авызы белән аның иреннәренә үрелде. Заһидә ычкынырга тырышып тыпырчынды. Фирдүс исә аның саен ныграк елышты. Гәүдәсенең бөтен авырлыгы белән аны тупылның кытыршы кәүсәсенә китереп кысты. Җибәр, ишетәсеңме, җибәр, дип пышылдады Заһидә сулышына кауып. Ә Фирдүс ишетерлек хәлдә түгел. Миен кайнар томан урап алган. Ул фәкать кызның йөрәк тибешен, кайнар тәне тетрәнгәнен генә тоя. Бөтен вөҗүден ләззәткә сусау биләп алган иде. Бәйләнмә миңа. Минем синең белән йөрисем килми, диде Заһидә, шактый ук кычкырып. Фирдүснең авызыннан бер көлгән аракы катыш тәмәке сасысы кызның сулышын кисте. Иңнәрен урап алган куллары, өскә ауган гәүдәсе бөтен тәнен кләшчә белән кысканда итте. Заһидә коштай ирекле җан иясе бу рәвешле ихтыярын кискәнне, тәненә хуҗа булганны берничек тә кичерә алмый иде. Хәзер еллар ераклыгыннан телескоп пыялары кебек хиссез, салкын караш белән караганда, Фирдүс үзе дә аңлый моны. Ул бар дөньясын оныткан хәлдә, өзелеп сөйгән ярының тетрәнеп торган кайнар тәнен кочагында тойганда, Заһидә үзен яман төш күргәндәй, өстенә албастылар ябырылып бастырылгандай хис иткәндер. Хисләр уртак булмаса, шулай бит ул. Ләкин ул чакта егет моны аңламады. Кыз әйткән сүзләрнең ачы мәгънәсе аның зиһененә барып ирешмәде. Аннары кызларның йөрегенә каршы килгән булып кылана торган гадәтен белә иде бит инде. Заһидәне торган саен ныграк кысты ул. Җибәр, җибәр диләр сиңа, җирәнгеш. Һәм Заһидә башын агач кәүсәсе кырыннан читкәрәк шудырып артка каерды да Фирдүскә төкерде. Төкерек күзгә туры килде. Фирдүс турайып куллары белән битен каплады. Аяк астындагы ташка пыяла төшеп ватылганы ишетелде. Тирә-юньгә татлы, ләкин артык көчле булганлыктан күңелгә тия торган хуш ис таралды. Бу ис биткә, муенга, киемгә һәм тупыл бөреләренә май булып сыланып, җиләс һаваның сафлыгын бозган кебек итте.
Якын киләсе булма бүтән, диде Заһидә, аклы күлмәгенең түшен төзәткәләп. Рәтләп әйткәнне аңлый белмәдең инде. Җирәнәм мин синнән. Ни дидең син? Нәрсә дидең? Кыланмышларың ямьсез синең, диде. Йомшартырга тырышыбрак Заһидә. Ипле генә йөрсәң, болай ук күңелем кайтмас та иде, бәлки. Заһидәнең ярсып түгел, шыгырыннан чыгып та түгел, эчке бер ышаныч белән, нык итеп, тыныч тавыш белән әйтелгән бу сүзләре Фирдүснең башына бозлы су куйганда әйтте дисәң, бик үк дөрес булмастыр. Йортка ут капса, янгыннарны сулар сүндерә. Ләкин йөрәккә капкан утлар алай гына сүнми икән шул. Аларга куелган сулар ялкынны күмергә әверелдереп, бәгырне эчтән кидерә торган итә икән. Заһидә бер селтәнү белән аны аяк астына ташлап, өстенә баскандай тирескә батырганда итте. Мондый каты басымнан пружина кебек атылып, егетнең горурлыгы калкып чыкты. Бу гүзәлнең аягы астында туфрак булырга әзер кебек иде ул. Ләкин тапталырга, пычранырга, җирәнгеч булып күренергә юк инде. Анысы булмас. Кыз ак күбәләк кебек киң канатлы кыска җиңнәрен җилпеп, яктырып торган ишек аша кирип киткәндә, Фирдүс башны әйләндерерлек ис тараткан пыяла ватыкларына баскан килеш торып калды. Шул минутта ул сөю хисенә ниндидер башка бер хис, көчле теләк килеп кушылганын аңлады. Минлек хисе, үч алу теләге иде бу. Әйе, бу тәкәббер шибәрнең текә муенын бөгәсе, шөйлгән башын идрәсе килде аның. Шушы кичтә берләре тулышкан сусыл тупыл төбендә әйткән сүзләре, кыланмышлары өчен үкендерәсе, гафу үтендерәсе килде. Әмма эчендә нинди генә хисләр янса да, ахыр чиктә Заһидәгә начарлык теләмәде ул. Аның язмышын имгәтү, һәлакәткә илтү башына да килмәде. Алла сакласын. Фәкать бу ак күбәләкне канатыннан ләктереп аскарак тартырга гына кирәк иде. Ул да түбәнсетелсен. Фирдүс каршында, аннан да яхшырагы бөтен кеше алдында башын иеп, гаепле булып басып торсын. Гәүдәсе бөгелсен, кыяфәте бөрешсен, ышкынлы күзләренә яшь томаны өртелсен. Акланырга тырышсын ул. Ярдәмгә мохтаҗ булсын. Ярдәм итәрдәй кеше эзләсен. Менә шунда Фирдүс бөтенесенең күз алдында торып басып, аны яклар, коткарып калыр. Менә кайчан белер ул Фирдүснең кадерен. Әйе, тәүфик кебек итәргә кирәк аны. Ул да ничек дөньяга сыймагандай кылачын җәеп, һәммәсе турында үзенә айрым фикер әйтеп йөри торган иде. Колхозга бәрәңге казырга баргач, без монда килеп җирдә казынырга тиеш түгел, югары уку йортына белем алыр өчен кирдек, колхоз басуында бил бөгәргә ялланмадык дип сөйләнеп йөрде. Яшелчә базасына чирек бәрәңге белән кәбестә актарырга барудан баш тарта иде. Әмма менә теге комсомол җыелышыннан соң майлагандай булды егет. Колхоз басуында да беренче, яшелчә базасында да. Принципларын бик тиз оныттырдылар. Нишләп әле Заһидәнең дә кикриген шул рәвешле шиндермәскә, башын иеп, кочакка үзе кирип сыйнырлык итмәскә. Бу юлы Фирдүс кагыйдәне бозып, язуны алдан хәстәрләп куйды. Булмаганны язмады, нахак гаип такмады. Азрак кызып китеп, буяулар куертып җибәрелгән иде анысы. Бәхетсез гыйшык утында янган кеше аңнар Фирдүсне. Кадәрмәтовның комсомол дисциплинасын бозучыларны ачыктан-ачык яклау өстенә Кырым татарларын үз илләренә кайтаруны таләп итеп, югарыга күмәк хат язарга өндәп йөрү турында язды ул. Фикердәшләрен берләштереп, төркем оештырырга тырыша дип тә өстәде. Әйе, төркем оештыру дигән бу көфер сүз авторучкадан учның кара тамчысы булып үзеннән үзе тамды. Язучысы сизми дә калды дияргә була.
Язуны Токтагуловка тапшырганнан соң, бер 10 көн ул булмады. Заһидә гадәттәгечә шат күңел белән йөри бирә. Фирдүс тә бераз тынычланган, кызуы басылган иде. Әлегенең хафасыз гына үтеп китүенә бик разы иде ул. Җитмәсә, семестр тәмамланып килә, имтиханнар башланыр чак җиткән. Комсомол җыелышлары җыеп, кемнәрнедер тикшерү вакыты түгел. Шуларны уйлап, ул тәмам тынычланган иде инде. Ләкин бер иртәне Заһидә лекцияга килмәде. Бүлмәдәш кызлары да аның кайда икәнен белми булып чыкты. Алдагы көнне лекциядан соң кем беләндер очрашырга тиеш булган. Шунда киткән җиреннән кунарга кайтмаган. Бәлки теге кеше авылдан берәр хәүфле хәбәр алып килгәндер дә, Заһидә ашыгып кайтып китәргә мәҗбүр булгандыр. Шулай дип уйларга калды. Тагын 3 көн үтеп, Заһидә зачет тапшырырга да килмәгәч, группадашларның күңеленә пошаман төште. Деканаттан телефон аша авылына шалтыратып белештеләр. Заһидә анда да кайтмаган икән. Фирдүснең җаны убылгандай булды. Шундук Токтагулов белән очрашырга ашкынды ул. Теге язуны кире алырга, һич тә булмаса, икенчене язарга. Кадермәтовга ачу кабарган булуын, шуның аркасында арттырып җибәргәнен аңлатырга, гафу сорарга, тәүбә итәргә, Кадермәтовны гаепләмәүләрен үтенеп ялынырга, ялварырга. Тик каян табарга соң ул Казах абыйны? Алар тагын бер айдан соң каникул алдыннан гына очрашырга тиешләр иде. Ләкин хәлләр ай буе көтәрлекмени? Ул туп-тура КГБ бинасына барып керде. Ишекнең ичке ягында өске катка алып менә торган киң имән баскыч төбендә басып торган төс сынлы сержанттан Токтагуловны сорады. Тегесе кечкенә өстәлдән кара телефонны күтәреп, кемгәдер шалтыратып алды да, чак кына көтәргә кушты. Бераздан өстән ашыкмый гына атлап, юк, Токтагулов түгел, күк костюм кигән, ак чырайлы, 30лар тирәсендәге бер кеше төште. Фирдүснең студент билетын диккать белән ачып карады. Аннары кемне эзләп килгәнен кабатлап сорады һәм ягымлы тавыш белән: ник әле сез аны биредән эзлисез?» диде. Аның тавышында чын күңелдән гаҗәпләнү чагылды. Элек кайда очрашсагыз, шунда барырга кирәктер, бәлки. Ләкин без тагын бер айдан гына очрашырга сөйләшкән идек. Бик кирәксенгәч, бүген үк барыгыз. Бәлки юлыгыз уңар, очрашырсыз. Сау булыгыз. Чыннан да Токтагулов кунакханәнең таныш бүлмәсендә утыра булып чыкты. Я, ни әйтерсең, диде ул, егетнең сәламендә алып тормыйча. Фирдүс Заһидәнең югалуы хакында быдырдый башлагач, Токтагуловның киң карасу чырайында башта аптырау, гаҗәпләнү, аның артыннан ачу чагылды. Кысылган күзләреннән пистолет көпшәсе карагандай булды. Синең ни эшең бар анда? Кинәт юкка чыкты бит. Кая икәнен белмибез. Югалганнарны эзләргә милиция мәлдә син. Пәрдәләре кырылган ярым караңгы бүлмәдә шомлы тынлык урнашты. Шунда кинәт Фирдүс үзен бөтенләй ят җирдә, чит кеше белән, юк, нинди кеше булсын, ниндидер ерткыч хайван белән очрашкандай туйды. Хәер, ерткыч тырнагына түгел, коточкыч зур бер машинаның тәгәрмәчләре арасына кирип кысылган кебек булды ул. Исеңдә тот, син кушканны гына эшләргә тиеш. Фәкать үзеңнән таләп ителгәнне генә. Бер кайчанда, бер нинди сәбәп белән дә мине эзләп йөрмәскә. Аңладыңмы? Диде Токтагулов кырыс тавыш белән. Мин соңгы очрашканда биргән теге язу, бәлки, ялгыш аңларга урын калдырганмындыр. Төгәллек җитмәгәндер. Анысында син кайгыртырга тиеш түгел. Кирәкле урында төгәлләрләр. Ә син иң элек үзең турында уйла.
Әгәр дә берәр разведчик бүрәүшле тотнақсыз һәм соқсыз кыланса, бөтен агентура тулысынча дошман кулына төшкән булыр иде. Бу очрашудан Фирдус бөтен эше актарылып ташлангандай чыкты. Ул тулай торакка кайтып кергәндә, Заһидәнең язмышын беләләр иде инде. Милиция тарафыннан тоткарланган икән. Декан старостага шулай дип әйткән. Аны әлбәттә тиз арада чыгарырга тиешләр иде. Һәр кемгә мәгълүм бит инде. Соңгы елларда органнар законга таянып кына эшли. Кадермәтованың законны бозганы юк. Курсташлары бер-бер аңлашылмаучанлык кына килеп чыккандыр. Озак тотмаслар диештеләр дә, шуның белән юандылар. Аннары имтиханнар вакыты җиткән иде. Һәр кемнең үз хәле хәл дигәндәй. Тагын бер айдан каникулга таралыштылар. Сентябрь аенда укулар яңадан башлангач, Кадермәтованың группа исемлегеннән сызылганы мәгълүм булды. Деканаттан документларын үзе соратып алган диделәр. Шулай итеп, аны күрү бүтән насыйп булмады. Институтны тамамлауның 10 еллыгына җыелгач, Заһидәнең вафат икәнлеге беленде. Кемдер кайнар ишеткән, ләкин нидән үлгәнен әйтмәделәр. Фирдус кулга алынуның сирен ул үзе белән кабергә алып киткәндер дип өметләнгән иде. Юк икән. Хәтәр сер мирас булып аның улына күчкән икән. Кыңгыр эш 40 елдан соң да беленә дигәннәре менә шул буладыр инде. Тик менә шунысы аяныч. Ул чакта Заһидәнең ниләр кичергәне группадашларына билгесез булып калды. Фирдүснең язмышы шактый имгәнде. Студент егетләрнең аңа карауга чырайлары кыйшаеп, күзләре сәер йылтырый торган булып китте. Кемдер аның КГБ ишегеннән кергәненме, чыкканынмы күреп калган, «Стукач ул, сак булыгыз» дигән сүз җибәргән иде. Андый тамга сиңа гомерлеккә тагыла. Койрык булса, кисеп кенә ыргытыр идең дә, анда алай ансат котыла алмыйсың. Мин КГБ шымчысы дигән сүз ялган дип кычкырып йөреп булмый. Хәер, берәү дә ул хакта күзеңә туры карап сорамый да бит. Айлар, еллар үз эшен эшләде. Фирдус күңелендәге давыллар тынды. Вождан газабы кичерергә дә артык зур сәбәп юк иде. Чөнки Токтагулов белән очрашулар нык сирәгәйде. Аннары бөтенләй тукталды. Заман үзгәрде. Бөтен илне, халыкны гыдыргында юмарлап тоткан партиянең көче бетте. Аның чукмары булган органнарның да хәле мөшкилләнде. Токтагулов кебекләргә эш калмады. Шулай итеп Фирдүснең разведчик булырга дигән матур хыялы тормышка ашмады. Ул гомерен колониядә тәрбияче булып уздырырга тиеш булды. Үткән эшкә салават дияргә генә калган иде дә бит. Каян килеп чыкты соң әле бу егет? Үтерәм ди бит. Җир йөзендә йөртмим ди. Үтерер дә. Милицияны кисәтеп куярга микән әллә? Ләкин нәрсәдер анда барудан тыя иде. Фирдус канлы йөзен ушына салып утыруында булды. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Җилле, тиз үзгәрүчән көн иде бу. Әле яңгыр сибәләп үтә, әле тагын аязып китә. Иртәдән тимер юл вокзалы тирәсендә булганган Мортазаның да күңеле шушы көн кебек тынгысызланды. Һаман алгысаудан туктамады. Илүсә поезддан төшеп трамвайга таба бара иде. Каршысына килгән Мортазаны күргәч, туктап калды. Син ничек монда? Берәр кая китәргә җыендыңмы әллә? Аның тавышында гаҗәпләнүдән бигрәк куаныч яңгырады. Ак йөзендә елмаю балкып,
бит очларында сөйкемле уймаклар хасил булды. «Исәнме, саумы?» деген башта диде Мортаза. «Китмим бер кайда. Сине каршы алам. Кая, бир әле сумкаңны. Җип җиңел бит бу. Авылдан күчтәнәш биреп җибәрмәделәрмени? Бигрәк сараннар икән». Ләкин Илүсәнең уенда башка иде. «Минем нәкъ шушы поезд белән кайтасымны каян белдең соң син? Үзең әйткән идең бит. 13-дә кайтам дип. Бүген 3-нче поездны каршы алуым. Көн үзен сакта тордым дияргә була. Башка эшең юкмы әллә?» Эшсезлек, шөгыльсезлекне Илүсәнең җене сөйми. Әмма бу юлы Юрий генә үчекләп сөйләшкәне тавышыннан, елмаюыннан сизелеп тора иде. «Минем гамнәр, мәшәкатьләр чамасыз күпкә китте әле, Илүсәкәй Гөлкәй», – диде Мортаза. «Бер башка гына сыярлык та түгел». «Аңлашылды, башыңны бушатырга килгәнсең икән», – диде үртәп Илүсә. «Башны гына түгел, күңелне дә. Анысы да тулып ташты. Син ярдәм итмәсәң, хәлем мөшкел». Илүсә аның сүзләрендәге ишарәне үзенчә аңлады. Йөзе алланып чыкканын сиздермәс өчен, башын читкә, якынлашып килгән трамвайга таба борды. Мортаза аның дулкынланып иңенә төшкән көлсу чәчләренә, көрәнсу шалбарлы костюм кигән матур сынына, кыска җиңеннән чыгып күренеп торган кояшта каралган нечкә беләкләренә сокланып карады. Алар халык белән уралып трамвайга керделәр дә арткы мәйданчыкның почмагына елыштылар. «Юлың уңдымы соң?» – дип сорады Мортаза. «Барысы да булды. 6 авылга бардым, бөтенесенең җитәкчеләре белән очраштым, сөйләштем. Һәммәсе дә проектыңны кабул иттеләрме?» «Кая барсыннар?» – диде көлеп Илүсә. «Аларның башка чарасы юк». Соңгы вакытта Илүсә кебек экология белгечләренә авыл җирендәге җитәкчеләрнең дә бик җитди йомышы төшә башлады. Чөнки һәр хуҗалыкның эшчәнлеген экологик яктан нигезләү турында закон чыкты. Андый документларны экологлар гына төзи ала. Алар урынга барып, авылның картасын сызып, котельныйдан чыккан төтеннең, гараж мастерскойларда аккан бензин майларның, фермадан чыккан тиресенең күләмен билгеләп, табигатькә ни дәрәҗәдә зыян салынуын ачыклый һәм чистарту юлларын күрсәтә. Әгәр шундый документ булмаса, хуҗалык җитәкчесенә штраф артыннан штраф салалар. Шул рәвешле авыл кешеләренең тагын бер мәшәкате артты. Илүсәнең әтисе Илдар Бәдретдинов, журналист, танышлары күп, бу мәсьәләдә дә киңәш сорап аңа килүчеләр булып тора. Трамвайда халык күп иде. Аларны төрле яктан китереп кыстылар. Ләкин бу һич тә бимаза булып тоелмады. Киресенчә, тирәли басып торучылар үзенә бер киртә сыман алар өчен аулак урын булдырган кебек иде. Сүзләренә колак салучы да, борылып күз салучы да юк. Маңгайна маңгайга трәп диярлек баскан килеш, ярым пышылдашып сөйләшеп бару бик тә рәхәт иде. Илүсә көлеп шаярып үзен кайсы авылда ничегрәк кабул иткәннәрен, җитәкчеләрнең ниндирәк икәнен сөйләде. Күңеле күтәренке иде аның. Һәм акча эшләгәннән генә дә түгел. Ул хәзерге авылларда да табигатькә бик зур зыян салалар дип исәпли. Һәм әгәр дә күмәк көч куеп тырышсаң, җир суларның пычранганын чистартып, әлегә кадәр чиста калганын шул килеш саклап булачагына чын күңелдән ышана иде. Мортаза аның сүзләрен колак читеннән генә шудырып уздыра. Күңеленә исә кызның моңлы да, дәртле дә тавышы гына үтә иде. Бу тылсымлы авазны ул нык сусаганнан соң салкын, татлы чишмә суын эчкәндәй йотлыгып тыңлады. Сагынылган, бик сагынылган икән. 10 көн буе күрешмичә ничек түзелгәндер. Һәм гомумән, Илүсәне күрмичә, аның дөньяда барлыгын да белмичә, 27гә кадәр ничек яшәлгән диген.
Ә бит беренче очрашканда ул бу кызны бөтенләй ошатмаган иде. Хәер, кызлар кайгысы идемени ул чакта. Заводның тәмам туктап калып, эшчеләрне күпләп кыскарту барган шөр иде бу. Цех начальнигының тырышлыгы белән Мортазаны эштән чыгарып җибәрмәделәр, хезмәт куркынычсызлыгы буенча инженер итеп күчерделәр. Аңа шушы вазифа йөкләнгәч кенә гөнаһ шомлыгына каршы бер ай эчендә 2 зур фаҗига булды. Төнге сменага калган 5 слесарьне иртән ачык склад идәнендә тәгәрәшеп яткан хәлендә таптылар. Икесе җан тәслим кылган, өчесе һушсыз иде. Яннарында аунаган калай савытларны һәм тоздан бушаган кагаз капларны күрүгә фаҗиганың сәбәбе аңлашылды. БФ-88 дигән җилемне эчкәннәр булар. Элек тә ишетелгәли, сизелгәли иде. Сәрхүшләр кул астында бернинди хәмәр дә, хәтта техник спирт та булмаган очракларда җилемгә тотыналар дип. Аңа башта су, аннары тоз салып озак кына булгаталар да сөзәләр. Ләкин моңарчы үлгән кеше юк иде әле. Әмма бу юлы эш зорга китте. Шау-шу, ыгы-зыгы купты. Бишараларны ашыгыч ярдәм машинасына салып озатуга төрле оешмалардан вәкилләр килеп җитте. Тотындылар гаеплене эзләргә. Иң беренче итеп Мортазаның якасына килеп ябыштылар билгеле. Хезмәт куркынычсызлыгы буенча инженер ни караган? Шундук завод лабораториясына берничә банка җилем белән берничә кап тоз кертеп бирделәр. Әлеге тинтәк слесарьлар кыланганны кабатлап эшләргә буйырдылар. Ак халатлы яшь кызлар тегесен монысын кушалар, булгаталар, селкиләр, ә үзләренең күзләре тасрайган, борыннары җыерылган. Шундый да зәһәр сыйыкча хасил булган ки, аны эчкән бәндәләрнең бөтен гәүдәләре ничек кара кисәүгә әйләнмәгәндер. Анализ нәтиҗәләре бар гаип эчкечеләрнең үзләрендә икәнлекне раслый иде. Җилемне эчәргә ярамаганын сабый да белә. Завод директорының иркен кабинетында тезелеп утырган комиссия членнарының берничәсе уйчан тавыш белән бик гадиләштереп кенә сөйләгәннәр иде дә, бу көнгәчә күзгә күренмәгән ак халатлы яшь кыз торып басты. Гаепне вафат кеше өстенә салу бик ансат ул, чөнки мәрхүм үзен яклап сүз әйтә алмый дип ярып салды. Оялырга кирәк. Заводта булган үлем өчен җитәкчеләр җавап бирергә тиеш. Аның нечкә, кискен хисле тавышы олпат ирләрне сискәндереп куйды һәм Мортазаның баш очында тарала башлаган болытларны куертып җибәрде. Шәһәрнең экологик контроль бүлегеннән килгән вәкил булып чыкты бу. Куркынычсызлык буенча инженер цехта кунып төнеп ятарга тиешме әллә дип сорады Мортаза. Сакаллы сабыйларга нәнке юк монда. Әгәр эшчеләрегезгә сүзегез үтми икән, нәнке урына йөрергә кала, диде кистереп теге вәкил. Моңарчы төп гаепне мәрхүмнәрнең үзләренә аударып утырган җитәкчеләр, теге чәчбинең коткысына бирелеп, авызларындагы ботканы бүтән якка болгата башладылар. Мортаза өстендәге болыт куерды, күк күкрәде. Әлдә ярый, яшене каты сукмады. Инженер Асанинга шелтәгенә чәпеделәр һәм 3 айга премиядан мәхрүм иттеләр. Завод-фабрика җитәкчеләренең һәр кайсы әйтер: ул эколог, санитар врач ише белгечләр белән каберең якын булмасын дияр. Читтән сорашып белеште Мортаза. Аны 3 айга премиясыз калдырган тел бистәсе Илүсә исемле икән. Фамилиясе Бәдретдинова. Медицина институтының санитария факультетын тәмамлаганнан соң эшли башлауына 1 генә ел. Андыйлардан да кисезе юк инде дип уйлады ул чакта Мортаза. Дөньяның рәтен белмиләр, гел китап сүзен генә сөйләп йөриләр. Тиз генә игә китерермен димә. Алар акылга утырганчы күзен күгәрер. Игә китерү дигәндә экологлар, санитария врачлары хакында йөргән төрле сүзләрне күз алдында тота иде ул.
Җайларын таба белсәң, майласаң көйләсәң, бер йыртык тишекне дә күрмиләр дип сөйлиләр бит. Һәм күпчелек моны гаепкә дә санамый. Чөнки мәсьәләне үзара килешеп хәл кылу ике якка да файдалы. Эш кешесенең дә эше өзелми, тикшерүченең дә кесәсе такыр тормый. Бу Бәдретдинова дигәннәре исә гел дөрестлек артыннан гына чаба торган булып чыкты. Ә бит ул шәһәрнең экология минлеге бүлегендә эшли. Димәк, һаман килеп тикшереп торачак. Башка тукмак булачак иде. Духс эшнең кайберләре Мортазаның буйдак икәнлеген истә тотып күз кысып, шуны да киләү җаен таба алмыйсыңмы соң? Күз кунмаслык егет түгел бит үзең дип киная ясыйлар. Кайсылары шактый ямьсез итеп турыдан киңәш бирәләр иде. Алар карашынча кызның күңелен йомшартырга форсаты да бар. Чөнки Бәдретдинованы завод буйлап узатып йөрү куркынычсызлык өчен җаваплы Асанинга йөкләнә иде. Озын бетон биналар турыннан узып, мазут сиңгән асфальт юллар буйлап янәшә йөргәндә, бу икәү арасында бәхәс туктап тормады. Илүсә завод торбасыннан бер көлгән ялкынлы төтенгә, җирдәге мазут күлдәүкләренә төртеп күрсәтеп нәфрәтләнә. Мортаза исә аның игътибарын юл кырыйларындагы тирәкләргә, дирекция һәм лаборатория биналары каршындагы гөл түтәлләренә юнәлтергә тырыша иде. Тора-бара Мортаза бу сүз көрәштерүләргә күнегеп киткәндәй булды. Ошата башлады хәтта. Яшәешнең бер кирәкле ягына әйләнде кебек алар. Табынга куелган гәршиш я крем төслерәк, үзе ачы булса да, ризыкны тәмләндерә. Ни хикмәт, аларның тәмам дуслашып китүенә тагын бер фаҗига сәбәп булды. Төнге сменада эшләүчеләрнең берсе вагоннан буш мичкәләр бушатканда кинәт аңын югалтып хастаханәгә эләккән. Андагы кизү табиб төн уртасында цех начальнигының өенә шалтыратып йокысыннан торгызган да, мичкә белән ни ташыйсыз сез анда дип сораган. Бер эшчегезне безгә китерделәр. Агуланган, хәле бик авыр, тик нәрсә белән агуланганын белми торып, давалап булмый. Бу дәүләт сыры, аны әйтергә ярамый дип җавап биргән тегесе. Табиб кызып киткән, аны аты юлы белән сүгеп ташлаган ташлавында, ләкин шуннан ни файда? Иртәнгә теге бичара җан тәслим кылган иде инде. Мәрхүмнең үлеме турындагы кәгазьгә табиблар неясны этиология, ягъни үлемгә китергән чирнең сәбәбе ачыкланмаган дип язып куйганнар. Гадәттәгечә гаеплене эзләү башланды. Дөрес, зур комиссия төзеп тормадылар. Вакыйгага кагылышлы булган берничә кеше генә җыелып сөйләштеләр. Мортаза бу юлда үзенең баш өстендә күк күкрәр дип шым калган иде. Әмма ни хикмәттер, монысында Бәдретдинова аның ягына басты. Эшчеләр белән инструкцияләр үткәрелгән, кагыйдәләр язылып стенага эленгән, респираторлар, перчаткалар өләшенгән, кыскасы, инженер башкарырга тиешленең һәммәсе эшләнгән диде ул. Мортазаның эченә җылы йөгерде. Дөресен генә әйткәндә, гәрчә бу хакта үз алдына уйларга курыкса да, нәкъ менә Илүсәгә ярар өчен эшен җиренә җиткереп башкара иде ул. Ник сез ул матдәнең нәрсә икәнен табибка әйтмәдегез дип цех начальнигына ябырылды Илүсә. Сезнең бер сүзне яшерүегез аркасында кеше һәлак булган. Сез үтерүче, беләсегез килсә, моның өчен судка бирергә кирәк. Дәүләт сырын саклаган кешенә утыртып куйганнары юк әле, дип мыгырданды өлкән яшьтәге җитәкче. Бүлмәдәге ирләрнең ник берсе моңа каршы әйтсен. Үзе карасын иде, саклансын иде диештереп, гаепне мәрхүмнең үзенә сылап калдырдылар. Утырыш тамамланып, ишек алдына чыккач, Илүсә болдыр култыксасына таянды да, иелеп туктап калды. Җилкәләре калтырый, сулкылдап җылы иде ул. Мортаза шаккатып аның тар иңенә арынды. Бер сүз аркасында
Бер сүз. Әгәр табиблар агуның ниндилеген белсәләр, мөгаен коткарган булырлар иде. Син беләсеңме? Аның 2 баласы ятим калган бит, дип сөйләнде Илүсә. Аннары башын күтәрде дә, дәүләт сире дигән ул сүз бу очракта бер кешенең гомере киселүгә, 2 баланың ятим калуына торамы дип сорады. Әйт, торамы? Я Алла, күзе күрмәгән кешеләр өчен кем шушылай üzгәләнә инде дип уйлады Мортаза. Һәм кесәсеннән кул яулыгын капшады. Бу бер катлы кызыкайның битен күзен сөртеп аласы килә иде аның. Әнә бит, алсуланган нәфис борын яфраклары ничек тетрәнеп тора. Ләкин беренчедән егетнең кул яулыгы кирләнгән, йомарланган иде. Икенчедән күңелен нечкәргәнен сиздерәсе килмәде. Табиб кеше һәр үлгән артыннан җылап калмый, диде ул. Күз яшьләрең шишмә булса да җитмәс. Табиб дигәч тә, аларның эчендә җаны юкмы әллә? Мортазаның табиблар белән якыннан аралашканы юк. Һәммә монысының җаны бик тә сизгер. Күңеле бик нечкә икәнен аңлады. Һәм үзе дә көтмәгәндә, әйдә, мин сине озатып куям, диде. Кыз башын игән килеш чыгар юлга борылды. Мортаза аңа иярде. Шул көннән соң алар шактый еш очраша торган булдылар. Әмма әлегә кадәр мөнәсәбәтләр дусларча гына иде. Менә хәзер агачлар яфрак ярып, шомырт чәчәген коеп, сирень тәлгәшләре ачылгач һәм шул вакыт эчендә 10 көнгә аерылып торгач, бу дөньяда икесе өчен генә калыккан бер кояш барлыгы беленде. Трамвай аларны зур урамның уртасында калдырып китте. Хәзер җир асты юлына төшәргә дә, теге якка чыгып, 15 минутлап җәяү барырга кирәк. Троллейбуска утырсаң да булыр иде, тик берсенең дә юлны кыскартасы килмәде. Мортаза сумканы болгап бара. Илүсә бик үкчәле туфлиләре белән тиз-тиз атлый. Әйдә, бакчага керик тә, нәтиге эскәмиягә утырып торыйк әле бераз, диде Мортаза. Кайтып җитәбез бит инде. Син ул кайтып җитәсең. Һәм мин менә адаштым әле. Кердем корманнарга, адаштым бураннарда. Нәкъ минем хакта инде бу җыр. Нәрсә булды? Мортаза авыр сулап куйды. Былай аяк өсте генә сөйли торган сүз түгел. Әйдә алайса утырып сөйләшик. Алар урам чатындагы сирәк агачлы, аркылы-торкылы сукмаклар белән тилгәләнгән бакчага керделәр. Кичкә ушкан кояш бөдрә миләшләрнең, кыргый алмагачларның куе ябалдашларын моңсу нурга төргән. Бакча уртасындагы түгәрәк түтәлдә соң чәчәк ата торган тюльпаннар, аяз күк гөмбәзенә туйганчы багып калырга тырышкандай, кызыл кирфек таҗларын киң итеп ачканнар, эчтән алтын су бәбәкләре балкып күренеп тора. Түтәл тирәли берничә эскәмия куелган. Алар шуның читтәрәгенә эре яфраклы камыр агачының ышыгына барып утырдылар. Син югында мин гел өйдә булдым, дип башлады Мортаза. Заводны 15 көнгә яптылар. Вакыт күп иде. Инде бу шәһәрдә бар җир тапмаска, диде Илүсә. Бәбит түгелсең, җитәкләп йөрткәнне көтеп утырырга. Мортаза башын салып бераз тынып торды. Мин үткәннәргә сәяхәт ясадым, Илүсә, диде аннары, эчке бер мәгънә белән. Үткәннәргә? Кызның тавышында сагаю чагылды. Кемнәр янына? Әниемнең яшьлегенә барып кайтмакчы булган идем. Минем сиңа әнием хакында сөйләгәнем юк иде бит әле. Сөйләштердең бит азрак. Шибәр, уңган иде дидең. Укытучы булып эшләгәнен әйттең. Ләкин син 9 яшеңдә чакта, Илүсә тукталып калды. Әйе, ул үлгәндә миңа 9 гына яшь иде, диде Мортаза. Ни генә белгәнмен соң мин ул чакта. Урамда малайлар мине Ристан малае дип тотып кыйнагач, өйгә кайтып җылы идем. Шунда әти, син берәүгә дә ышанма, әниеңнең гаебе юк, аңа нахак бәла такканнар дип юата иде. Ләкин сүзен расларлык дәлиле юк иде шул аның. Әниемнең йөз аклыгын раслыйсым килә минем. Ныклы дәлилләр китереп, кире кагып булмаслык итеп исбатлыйсым килә.
Һәм алай гына да түгел. Нәрсә тагын дип сорады Илүсә, аның тавышында ниндидер катылык сизеп. Аңа нахак бәла ягып, төрмә газапларына дучар иткән кабахәтләрнең җавапка тартылуын телим. Явызлык җәзасыз калырга тиеш түгел, үч алынырга тиеш. Ничек итеп? Мортаза алтын керфекле кызыл гөлләргә текәлеп, бераз дәшми торды да, әкрен генә сөйли башлады. Кызыл сандык, андагы хатлар, истәлекләр турында. Аннары Фәридә белән очрашуы, оннан алып чыккан ризасызлык тойгысы хакында, һәм әнисен чаккан стукачны эзләп табуын сөйләде ул. Шунда җиткәч, тагын тынып калды. «Әллә бардың дамы?» диде сагаеп Илүсә. «Бардым, һәм үчемне дә алдым». «Милицияга тотып бирдеңме әллә?» «Нинди милиция? Ни эшли ала ул мондай очракта? Үзем». Илүсә башын күтәреп, киң ачылган күк күзләре белән Мортазаның йөзенә текәлде. «Ничек үч алдың син аннан?» «Ирләр ничек үч ала? Сугып йыктым да типкәләдем». «Типкәләдең? Карт кешедер ич ул. Әгәр берәр җире имгәнгән булса, ул чакта үзеңне утыртып куячаклар бит, син шуны беләсеңме?» «Имгәнсен, кадалып китсен. Шул кирәк аңа. Булса суд, моның өчен уголовный статья бар». «Ничәнчесе?» «Закон буенча йөрергә кирәк». «Закон? Нәрсә ул закон? Бу илдә андый җаһилләрне җавапка тарта торган гадәт юк һәм булмас та. Гәрчә андыйларның җирдә яшәргә хакы булмаса да, гаделлек ягыннан караганда, син соң үзеңнең гаделлегеңә чынлап ышанасыңмы?» «Син ничек уйлыйсың? Асылда ул минем бөтен язмышымны имгәткән хәшәрәт. Әниемнең гомере кыска булуы да мөгаен шуңа бәйле. Нәрсәдер булган әни белән ул төрмәдә. Ничектер эштән имгәткәннәр аны. Әти шулайрак сөйли торган иде. Әниеңнең исәнлеген төрмә какшаткан дия иде». Илүсәнең йөзе үзгәреп, җитдиләнеп китте. «Әллә кыйнадылар микән?» дип сорады ул шөбһә белән. «Шәхес культы чорында төрмәдәге мәхбүсләрне коточкыч җәзаларга дучар итә торган булганнар бит. Ничә китаптан укыдым. Әнә Кылыйма хикәяләре дигән әсәрендә Ибраһим Салахов ниләр язган. Хатын-кызларны ничек газаплаулары хакында Евгений Гинзбургның китабында җан өшеткеч күренешләр бар. Укыгансыңдыр бит?» «Шәхес культының андый котырган еллары узган иде дә бит. Белмим инде», диде Мортаза сызланып. «Белмисең, ә хөкем итәсең. Җәзасын да бирә башлагансың», диде Илүсә кискен итеп. «Кем әле ул? Стукач. КГБда аның сүзе белән генә йөргәннәр дисеңме әллә? Һәммәсен дә ничек типкәләп бетерерсең икән?» «Йөрәк түзми бит. Кызып кителде. Иң элек әниеңнең ниләр кичергәнен беләсе иде», диде Илүсә уйланып. «Эх, әти-әниләрнең дәвамы булып яшибез. Аларның нинди утларда янганын белмибез шул без. Аңламыйбыз. Әниеңә мөгаен сияси гаеп такканнардыр. Ә беләсеңме, ул елларда репрессияләнгән кешеләрне аклауга ирешеп була бит хәзер. Бик күпләр якыннарының делаларын яңадан күтәртә. Мин дә бу хакта уйлым да бит. Деланы аны сораган бер кешегә бирмиләрдер шул. Юлын табарга кирәк. Әти белән киңәшеп карыйм әле», диде Илүсә. Репрессияләнгән кешеләр турындагы мәкаләләр гәзиткә аның кулы аша уза. Шундый бүлектә эшли ул. Әле күптән түгел генә бер КГБ кешесенең зур язмасын бастырып чыгарышты. «Әллә үзем сөйләшеп карыйммы?» Илүсә урыннан торып басты. Керфекләре киң ачылган кызыл гөлләргә карап, «Ашыктырма», диде. «Һәр эшнең үз җае бар. Ботканың да мае бар. Әти-әнисе янына егет алып кайту Илүсәнең үзе өчен генә түгел, бөтен гаиләсе өчен бик тә мөһим һәм дулкынландыргыч вакыйга булачак иде. Шуңа күрә ул моңа бик җаваплы карый. Үзенә гомерлек пар итеп сайлаган кешене генә бусага аша атлатып кертергә мөмкин дип саный иде. Һәм моңа 2 яшь йөрәк бер-берсен аңлашкач, иң зур сүзләр әйтелгәч, вәгъдәләр бирешкәч кенә җөрьәт итәчәк иде ул. Мортаза аның уйларын сүзсез аңлады. Ул урыныннан кузгалды, кызның сумкасын алды. Алар бакчадан чыгар юлга борылганнар иде.
Урам якта берничә кешенең бер тарафка борылып тукталып калганын күрделәр. Салават күпере, бу ни гаҗәп! Мортаза белән Илүсә дә башларын күтәрделәр. Әйе, кантарлы, тынгысыз соргылт, күгелчем болытлар өстеннән киң булып дугайланып, бөтен төсләрен ап-ачык балкытып, Салават күпере сузылган иде. Һәм шушы җете күпер нәкъ уртасыннан сынган кебек тоела, чөнки киң генә аксыл тасма аны икегә бүлгән иде. Өзелгән ич бу, диде Илүсә, ничектер шомланып. Болай да була микәнни? Минем дә мондыйны күргән юк иде, диде Мортаза. Һәм Илүсәнең нечкә беләген үченә алды. Аның ырынуына кызның нечкә тамырлары сизелер-сизелмәс тетрәнү белән җавап бирде. Йөрәккә дәртле кайнарлык та, шул ук вакытта җан тынычлыгы да агылгандай булды. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Берничә көннән Илүсә Мортазага яхшы хәбәр китерде. Аның әтисе үзенең дуслары белешләре белән бергәләшеп тырыша торгач, Кадермәтованың делосы белән танышырга рөхсәт алган. Үзенә генә түгел, гаепләнгән кешенең иң якын кешесенә, ягъни бу чиракта улына да. Журналист буларак Илдар Бәдретдинов та мондый эшләр белән бик кызыксына икән. Шуңа күрә икәүләшеп барырга тели икән дә, ләкин Мортаза риза булмады. Чөнки әнисенә кагылышлы фаҗигале серләрне иң элек ул үзе генә белергә теләде. Газеткә басып чыгару яхшы булырмы аларны, юкмы, анысын соңрак күз күрер дип уйлады ул. Мортаза Илүсә биргән телефон буенча шалтыратты. Калын, йомшак, ягымлы тавышлы кеше аны сәгать 3-кә шәһәр үзәгендәге һәр кемгә мәгълүм булган аскы каты сыры гранит белән тышланган мәһабәт бинага чакырды. Сырлап ясалган бакыр тоткалы имән ишек каршына барып баскач, Мортаза шашып типкән йөрәген тынычландырырга тырышып, бераз туктап торды. Кайчандыр, нәкъ шушындый кояшлы, ямьле җәйге көнне Заһидә дә ошбу ишек янына килеп баскан иде һәм күңелен ирексездән биләп алган шомлану хисеннән хәлсезләнеп, икеләнеп, берничә мизгелгә хәрәкәтсез калган иде. Аннары куркуын басарга тырышып, бөтен батырлыгын җыеп, авыр ишекнең җиз тоткасына тотынган иде. Һәм менә ничә еллар узганнан соң аның улы шушы бусага янына килеп басты. Эштә нәрсә көтә аны? Моңарчы билгеле булмаган нинди серләр ачылыр? Ул әнисе төсле үк итеп тирән сулыш алды да җиз тоткага тотынды. Ишекне ачканда, ай-ай, авыр итеп тә ясаганнар инде дип уйлап куйды. Эчке якта төс сынлы постовой тора иде. Ул Мортазаның паспортын сорап алды һәм янәшәсендәге тумбочкадан кара телефон трубкасын күтәреп, кемгәдер шалтыратты. Күп тә үтми каршыдагы киң баскычта күксел костюм кигән ачык чырайлы яшь егет күренде. Сез Асанинмы, диде. Исәнмесез, рәхим итегез, узыгыз әйдә. Икенче катка менеп, биек, киң коридор буйлап бераз баргач, егет ишекләрнең берсен ачып, Мортазаны эчкә чакырды да: "Аз гына көтеп торыгыз, мин хәзер", дип чыгып китте. Бүлмәдәге җиһаз, шкафлар, урындыклар да, зур өстәл өстендәге авыр каләм савыты, яшел абажурлы мәрмәр өстәл лампасы да, һәммәсе гадәттән тыш зур булып күренде. Мортаза үзен кечерәеп калгандай тойды. Җаны суынып киткәндәй булды. Бәлки бу бөтен җиһазның да, такта белән тышланган диварларның да ниндидер карасу кыңгырт төскә буялган булуыннан шулай тоелгандыр. Егет тиз әйләнеп керде. "Сез кыенсынып тормагыз, өстәл янына утырыгыз", диде. Һәм папканы өстәлгә куйды да
ишекне тавышсыз гына ябып чыгып китте. Мортазаның йөрәге шашып тибә иде. Я Раббым, менә шундый папкалар аркасында җимерелә микәнни язмышлар, вакытсыз өзелә микәнни гомерләр. Әллә ни калын да түгел үзе. Тышына номер сугылган, исем, фамилия язылган. Астарак 70-нче статья Совет властена каршы агитация һәм пропаганда дигән сүзләр. Аннан аскарак 191-нче статья 1-нче бүлек дип куелган. Монысы ни тагын? Милицияга яки халык дружинachысына каршылык күрсәтү. Ни дигән сүз бу? Кемгә каршылык күрсәтте икән яшь кыз бала? Мортаза тетрәнгән бармаклары белән кайчандыр ак булып та күп куллар тотканга күрә соры төскә кергән ботинка бауына охшаган бәйләүчне чиште. Катыргы эченә ак җеп белән эреле ваклы кәгазь битләре тегелгән. Алардагы язулар төрле куллардан, төрле төстәге кара белән язылган иде. Һәм менә бу эшне башлау өчен беренче этәргеч зәңгәрсу пөхтә кәгазьгә бик төзек, тигез хәрефләр тезелеп киткән. Укырга җайлы итеп, кәгазьнең бер ягына гына 2 биткә сузып язылган. Бездә тупланган мәгълүматларны тикшергәннән соң түбәндәгеләр ачыкланды дип башланган ул һәм 5 пункттан тора. Кадәрмәтова Коммунистлар партиясының һәм Совет хөкүмәтенең сәясәтен хурлый. Хакимиятне аерым кешеләргә һәм милләтләргә карата гаделсезлектә гаепли. Группаның комсомол җитәкчесе булуыннан явыз ният белән файдалана, хөкүмәткә каршы коткы таратучыларны хуплый, яклый. Аларга үзе дә кушыла. Мәсәлән, аның Кырым татарларын яклап язган шигыре бар. Бу халыкны Кырымга кайтаруны таләп итеп, имзалар җыярга йөри, оешма тупларга тырыша. Ул үзе шәхес культы чорында хөкем ителгән кеше нәселеннән. Шәхси әңгәмә вакытында ул иминлекне саклау органнарының эш ысулларын яманлады. Безгә ярдәм итүчеләрнең кайберләрен белгәнлеген әйтте һәм аларны бөтен халыкка фаш итү белән янады. Язуның ахыры Мортазаны сискәндереп җибәрде. Алда әйтелгәннәрдән чыгып, без түбәндәге нәтиҗәгә килдек. Кадрларыбызны саклау һәм органнарның абруен югары тоту зарурлыгын истә тотып, Кадәрмәтовны бүген үк тоткарларга һәм мәсьәлә ныклап ачылганга кадәр сак астында тотарга кирәк дип саныйбыз. Һәм иң аска лейтенант Токтагулов дип кул куелган. Кәгазьгә ниндидер начальниклар согласен дип имза салган. Рәсми карар чыгарылган. Лейтенант Токтагулов. Менә кем керткән Мортазаның әнисен төрмәгә. Ә Садыров дигән бәдбәхет кая? Мортаза кымсызланып, ашыгып кәгазь битләрен актаргалады. Исем, фамилияләр шактый иде. Тикшерүче Сидоров А.Н., Гельмс Э.Б., Кончуров В.Ш., надзиратель Кузьмина. Анысы Кадәрмәтова миңа һөҗүм итте, битемне тырнады, күземне чыгара язды дип зарланган. Сүзләрен табиптан алган белешмә белән ныгыткан. Аха, 191-нче статья менә каян килеп кергән икән. Гельмс дигәне табиб булгандыр ахры. Медицина белешмәсе язган. Кадәрмәтова авырып торган икән. Йөрәк белән булса кирәк. Сәбәбе ачыкланмаган. Этиология не выяснена дип нокта куйган табиб. Кончуров В.Ш.ның кыска язулары Кадәрмәтова белән очраштыруны, аңа әйбер кара тапшырырга рөхсәт итүне үтенүләрдән гыйбарәт иде. Мортазаның йөрәге нәрсәдер сизенеп, авырттырып сулкылдап куйды. Әнисенең кәгазьләрендәге вилен түгелме бу? Я Алла, кемнәр генә кысылмаган бер студент кызының язмышына. Нәрсә кирәк булган аларга? Ни ачулары булган анда? Шушы зыбаниларның кайсыннан башланган фаҗига бу? Кем шымчылык иткән? Папкада аны сорауга җавап юк иде. Токтагуловның язуындагы бездә тупланган мәгълүматлар дигән ишарә генә бар. Әйе, КГБ үзенең серләрен саклый белә. Тукта, ярсыма дип үзен тынычландырырга тырышты Мортаза. Монда әкренләп эш итәргә кирәк. Бер мәртәбә
ачу ярсуыма ирек бирдем бит инде. Шуннан ни мәгънә булды? Ыбыр-чыбыр вак-төяк белән булышканмын. Фақат шул гына. Чын явызлык кылганнар менә алар. Бәлки, бер Кончуров дигәне генә минем әниемнең хәлен җиңеләйтергә тырышкандыр. Фақат ул гына. Аны да эзләп табарга кирәк булыр. Шушы делодагы тәртип белән барыйм әле мин дигән карарга килде Мортаза. Токтагуловтан башлыйм. Нинди сәер фамилия. Әмма Мортазага Токтагуловны күреп сөйләшү насип булмаячак иде. Чөнки казах кыяфәтле ул адәм эсер таркалуга ук ватанына китеп барган иде инде. Хәер, күрешкән булсалар да, лейтенант аңа чын дөресен сөйләмәс иде. Чөнки Кадәрмәтов мәсьәләсендә Токтагулов зур гына хата җибәрде. Ул эшли торган системада агентлар белән эшләүнең тегермән ташыдай саллы һәм каты тәртибе бар бит. Сәет исә оннан читкә тайпылды. Һәм шуның нәтиҗәсендә теге ташның бер чите тырнак очы кадәр генә кителгәндәй булды. Тәртип булган җирдә тәртипсезлек булмый калмый шул ул. Нәтиҗәдә Токтагуловка шактый гына күңелсез минутлар кичәргә туры килде. Теге чытлык кыз исә төрмә камерасына ук барып керде. Тайпылыш бер дә юктан башланды дияргә була. Фирдүснең язуын укыгач һәм аның чырайына диккать белән карагач, лейтенант мәсьәләнең асылын бик тиз аңлап алды. Егеткәйнең чибәр кызыкайга күзе кызган, тегесе баш бирми күрәсең. Бу маңка исә мәкшукасын органнар ярдәмендә өркетмәкче, аннары хәленә кергәнгә сабышып, яхшатлы булмакчы. Әйе, күсәкнең зурысына ябышкан иде егет. Күтәрә алмаслыгына. Тар гына башына шул хәтле мәкер ничек сыя дигән. Тик баш анда гына түгел. Токтагуловның үзендә дә бар. Һәм ул да ирләр затыннан. Стукачның зиһенен шул дәрәҗәдә чуалткан кыз аны да кызыксындырып җибәрде. Һәм аның башында үзенә бер план туды. Баш бирмәс чәчбине кармакка эләктерү бер дә начар булмас иде. Бу урында укучым начар уйлый күрмәсен тагын. Токтагулов һич кенә дә күз күрмәгән кызга кул сузу турында уйламады. Бу мәсьәләдә бик талымлы иде ул. Теләсә кемгә ябыша торган түгел. Нияте бөтенләй башкада иде аның. Үз алдына шаян елмаеп, тик тормас кыздан агент ясасаң, бер дә начар булмас иде дип уйлап куйды ул. Нәкъ менә шундыйлардан, кеше күзенә кылчык булып керә торган кызыл авызлардан, тел бистәләреннән нәтиҗәле эшләүче шымчылар чыга да инде. Партиягә, Советка каршы сөйләнеп йөрүләреннән дә зыян юк. Аларга ияреп бүтәннәрнең теле ачыла. Иштән генә уйлап йөргән көфер фикерләре, җитәкчеләргә булган нәфрәте ургылып тышка чыга. Йомыкыйга, тешләккә кем ачылсын да, кем серен чишсен. Оннары кыз булу да яхшы. Егетләрнең уй-хыялларын алардан да оста итеп кем белә ала. Яшь студентны, бигрәк тә кыз баланы ризалатачагына, ихтыярын сындырачагына Токтагуловның шиге юк иде. Шундыйны да киләмәскә, җайламаска тагын. Менә шунда хаталанды да инде КГБ лейтенанты. Ашыкты, үз-үзенә артык ышанды. Очрашуга чакырганчы бераз вакыт кызны читтән күзәтәсе. Аның хакында гыйшыктан мие түнгән Фирдүстән генә түгел, башкалардан да сораштырасы иде. Аннан да бигрәк өстәгеләр белән киңәшеп, фатихаларын алырга кирәк иде. Сәет аны моны үлчәп уйлап тормыйча үгезнең мөгезенә ябышты. Әзерлексез нисез кызны күзгә күз сөйләшергә чакырды. Заһидәне елмаеп, шул ук вакытта зыялыларга хас тыйнаклык, әдәп белән каршы алды ул. Кызның бусаганы атларга ашыкмыйча, корылган пәрдәләргә текәлеп карап торуын күргәч, сез аңа игътибар итмәгез, эссе бит,
Кояш күзгә бәрә диде. Керегез, кер, әллә куркасызмы? Мин кеше ашамыйм. Күрештеләр. Лейтенант үзен Токтагулов дип таныштырды. Сәет абый дип дәшәрсең диде. Фирдәүс язганнардан чыгып, Токтагулов бу кызның кайсы кылына чиртергә кирәклеген чамалаган иде инде. Шунлыктан нәкъ кирәкле сүзне тапты. Заһидәнең куркак булып күренәсе килми иде. Җибегәннәрне гомергә җине сөймәде. Ул батырайып эшкә узды һәм ишек янындагы кәнәфигә турайып утырды. Токтагулов каршыдагы кәнәфигә урнашты да күнегелгән пластинкасын әйләндерергә кереште. Башта әңгәмәдәшенең хәл-әхвален сорашты. Аннары җай гына дөнья хәлләренә күчте. Империализмның торган саен явызлануы, кайнар сугышның кыза баруы турында сөйләде ул. Ален-Далесның мәкерләрен ачты. Мондый шартларда илебезнең намуслы яшьләренә бу куркынычка фидакарларча каршы туру кирәклеген, бу фронтта дошманны җиңү өчен бөтен мөмкинлекләрне файдалануның мөһимлеген аңлатырга тырышты. Ләкин ни хикмәттер, сөйләгән саен тавышы тоныклана, дәрте сүрелә барганын тойды ул. Әйтерсең лә тыңлаучысы белән ике арада күзгә күренмәс калкан пәйда булганда, сүзләр шуңа бәрелеп читкә сибелә иде. Ниһаять Токтагулов туктап калырга мәҗбүр булды. Заһидә алгарак иелә төшеп, шактый ук кычкырып: "Ален-Далесның сәясәтенә каршы торырга дисез инде алайса", диде. "Донос язучы стукачларның саны арткан саен халыкның әхлагы яхшырыр дип уйлыйсызмы әллә?" Теге күзгә күренмәс калкан артыннан сөңге тондырганда иттеләрмени. Токтагулов югалып калды. Шунда гына ул кем белән бәйләнгәнен аңлый башлады. Ансат кына игә китереп булмаячак иде кызны. Теге селәгәй Садыров кемгә гашыйк булганын үзе дә белми икән. Чепчек кебек кенә булып күренсә дә, батыр рухлы булып чыкты бу Кадермәтова. Ул инде шәхес культының начарлыклары турында белә. Аннан да бигрәк гадел, ихлас, кыю булырга кирәк дигән рухта тәрбияләнгән. Күп китаплар укып, дөреслекне яклап утка кергән геройларны үзенә үрнәк итеп алган иде. Хәлбуки акылны әдәбияттан гына җыеп, тормышны китап аршыны белән генә үлчәү һәр очракта да файдага түгел. Күп укыган кешенең мие бер якка авышыбрак киткән була шул. Ни хәл итәсең? Укыган кеше, чукынган кеше дигәннәре шуны аңлатадыр да инде. Кыскасы, кара-каршы утырган бу ике әңгәмәдәшнең җеннәре бер-берсенә каршы булып чыкты. Һәм минутлар узган саен ул җеннәр кытрагына бара иде. Заһидәгә бу адәм мисле йырткыч булып күренде. Кызның йөзеннән кырыслык китмәде. Күзләрендә нәфрәт сүнмәде. Бу сәгатьтә ул үзен явызлыкка каршы соңгы тамчы канына хәтле көрәшергә әзер дип тоя иде. Пәрдәләре кырылган ярым караңгы бүлмәнең һавасы кызганнан кыза барды. Лейтенант үзенең нияте барып чыкмасын, ниһаять төшенде. Үзара аңлашалмауларына уфтангандай көрсенеп куйды. Елмаеп, башын чайкады. Кызганыч, сез бик күп нәрсәне аңламыйсыз икән әле, диде. Без сезне бер нәрсәгә дә мәҗбүр итмибез бит. Бу үзенә бер тәкъдим генә. Кабул итмисез икән, бигайбә. Ләкин ул тукталып тын алды. Ләкин дип дәвам итте аннары. Бер нәрсәне күңелегезгә уеп куярга тиешсез. Бу очрашу хакында бер кемгә дә сүз ычкындырмагыз. Монда сөйләшкәннәр шушы урында онытылсын. Югыйсә, Заһидә урыныннан сикереп торды. Югыйсә нәрсә? Сез миңа янамакчымы әллә? Куркытмакчымы? Үтте инде андый заманалар. Безнең әтиләрнең котын алып торганыгыз да җиткән. Инде бераз иркен сулыш алдык дигән идек. Ә сез әле һаман шундый икән. Нинди икән дип, урыныннан әкрен генә күтәрелеп, тыныч тавыш белән сорап куйды Токтагулов. Ул йөзенә елмаю галәмәте чыгарган. Тавышында исә
эчке бер зәһәрлек шалымнары бар иде. Заһидә моны сизде, әмма үзенә җибеп төшәргә ирек бирмәде. Кешеләрне бер-берсе өстенә өстереп, яла яктырасыз икән. Мин әле андый сүзләргә ышанмый йөри идем. Шымчыларны менә ничек вербовать итәсез икәнсез. Белеп торыгыз. Мин моны бөтенесенә әйтәчәкмен. Җыелышта торып сөйләячәкмен. Нинди җыелышта? Токтагулов тотлыгып куйды хәтта. Комсомол җыелышында. Группаның комсомол секретаре мин, беләсегез килсә. Лейтенант үз колакларына үзе ышанмады. Бу инде сиңа телен тыя белми торган такылдык, сер тотмас үрдәк кенә түгел. Граната иде бу. Гүяки Токтагулов саксызлык белән кулындагы гранатаның чекасын тартып чыгарган. Кулда тотып торып табылмый. Читкә ыргытырга да ярамый. Шартлау бөтен тирә-юньне яңгыратачак һәм КГБ лейтенантының баскан урынын упкын итәчәк. Чөнки мир алдында фаш булган агент кемгә кирәк? Нишләргә? Менә шунда Токтагуловның башы нәкъ Фирдүс уйлаган юнәлештә эшли башлады да инде. Ягъни, үзеңне яклау өчен органнарны кулланырга башка чара юк иде. Я КГБ коткара аны, я башы бетә. Комсомол җыелышында сөйлим дисез инде алайса, диде ул сузып, һәм үзен кулга алырга тырышты. Ниндидер бер башсыз кыз каршында җебе бага торган мәми авыз булса, органнарда эшләмәс тә иде шул ул. Бик кызыклы тәкъдим ич бу, дип дәвам итте ул. Ә үзе эшеннән хәйлә кырырга кереште. Ул җыелышның көн тәртибен, үткәрү формасын алдан уйларга кирәк булыр инде. Шулай бит. Мәсьәлә бик җитди. Сүз илнең куркынычсызлыгын тәэмин итүгә кагыла. Әйдәгез, утырып сөйләшик әле. Аның кинәт тынычланып, хәтта ачылып киткәнен күргәч, Заһидә гаҗәпләнүеннән югалып китте. Кызуы сүрелә башлады. Ничек итеп кире утырганын үзе дә сизми калды. Сез инде анда бездән дә кеше чакырырсыз, шулай бит, дип сорады Токтагулов үтенгән сыманрак итеп. Сезнең кешеләр андый җыелышларга барамыни, дип сорады Заһидә, күзләрен шар ачып. Чакыручы булса, кирәк какмыйбыз, диде Сәет елмаеп. Чакырабыз, килегез, диде Заһидә кабынып. Аныңча, бу бик тә кызык булачак иде. Комсомол җыелышына КГБ кешесе килсен әле. Мондыйны аның әлегәчә ишеткәне юк иде. Тик алдан сөйләшеп куймыйча булмый, диде Токтагулов. Бер катлы кызыкайның хәйлә кармагына килеп капканын күргәч, аның күңеле җылынып китте. Җәмәгатьчелек белән элемтә тота торган бүлек бар бездә. Менә шул бүлекнең җитәкчесе Сәет бер мизгелгә тынып торды һәм теленә беренче килгән исемне атады. Подполковник Гаскәров Айрат Шәймәрданович андый җыелышларга вәкилне бик теләп җибәрә. Кайчакта үзе дә бара. Подполковникмы? Үземе? Әйе, үзе. Менә хәзер барып сөйләшсәгез, чакырсагыз, Заһидәнең күз алдыннан группадашлары чагылып узды. Әгәр дә җыелышка КГБ подполковнигы килсә, күзләре тоз булыр иде үзе дә. Һәм теге җирәнгеш Фирдүс бәйләнүдән туктар иде. Ул подполковник белән ничек сөйләшеп буласың, дип сорады ул, тәмам башы әйләнеп. Менә хәзер икәү бергә барабыз да сөйләшәбез. Ничек алай кинәт кенә? Бәлки ул урынында түгелдер. Сәет кул сәгатенә карап алды. Нәкъ менә шушы вакытта җәмәгатьчелек вәкилләрен кабул итә ул. КГБда җәмәгатьчелекне кабул итәләрмени? Сәет елмаеп кызның бер катлылыгына гаҗәпләнгәндәй башын чайкады. Органнар халык ярдәменә таянып эшли, диде. Әгәр шулай итмәсәк, эшебез нәтиҗәле булмас иде. Шуңа күрә күптән түгел яңа бүлек ачтык.
халык белән элемтәнең яңа формаларын эзлибез. Заһидә башын иеп уйга калды. Ул икеләнә иде. Бәлки җыелышны көзгә калдырыргадыр, диде ул. Хәзер сессия җитә, аннары каникуллар башлана. Мондый эшне озакка сузарга ярамый, диде Токтагулов нык итеп. Заһидә көрсенеп урыныннан кузгалды. Әйдәгез, киттек алайса. Ахмак, дип куйды эченнән генә Токтагулов. Синең белән урамда җитәкләшеп йөрер дип белдеңме әллә мине? Сез барып чират ала торыгыз, диде ул астыртын көлемсерәп. Минем монда тиз генә бер җиргә сугылып чыгасым бар. Һәм шәһәр үзәгендәге бер ягы тоташ бакчадан торган урамдагы гранит белән ташланган 3 катлы мәһабәт бинаның адресын атады. Көлә торыгыз. Дежурныйга Токтагулов чакырды диярсез. Мин хәзер килеп җитәм. Соңгысын әйткәндә, лейтенантның күзләре янә хәтәр йылтырап куйды. Заһидә моны күрде, әмма никадәр дәһшәтле икәнен аңламады. Дөресрәге эчендә кузгалган шумны һаман басарга тырышты. Куркырлык нәрсә эшләгәнсең әле ул? Мортаза өчен чишелмәгән сер булып калачак бу очрашу һәм сөйләшү менә шушылай узды. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Заһидә чыгып китүгә, Токтагулов бүлмәләге телефонны алды. Мин әле бу, диде ул. Аргы баштагы кешенең исемен атамый гына. Анда Кадермәтов дигән берәү килер, мине сорар. Шуны каршы ал да, үзең алып кереп, бераз әңгәмә корып утыр әле зинһар. Берәр сәгать чамасы. Ничек, нәрсә турында? Егет кеше кызлар белән ни хакында сөйләшә? Бигрәк тә чибәр кызлар белән. Сине өйрәтеп торасы юк инде. Соңыннан аңлатырмын. Шулай да теге чытлыкның үз аягы белән йылан авызына барып керүенә бик үк ышанып җитеп булмый иде. Бөтенләй үк томаны түгелдерлә. Нинди бусаганы атлыйсын беләдер. Токтагулов кунакханәдән чыкты да, кызу-кызу атлап, урам буйлап китте. Ерактан ук күреп алды. Заһидә бакчада иде. Шау-шулы тынгысыз шәһәрнең уртасында күңелгә тынычлык, җанга ял бирә торган ямьле бер урын иде бу. Аргы башта биек агачлар белән уратып алынган киң генә мәйданда балалар өчен таган атынгычлар, шугычлар куелган, агачтан уелган аю, төлке, алып батырсыннары басып тора. Анда сабыйлар чыр-чу килә. Якындагы балалар бакчасыннан уйнарга чыкканнардыр күрәсең. Бирге баштагы озын өстәл янында берничә бабай домино суга. Уртада фонтан тирәсендәге уңайлы эскәмияләрдә әбиләр гәпләшеп утыра. Бакчаның иң матур бизәге менә шушы. Борынгыдан калган фонтан иде. Ул бронзадан зур гына чәчәк савыты рәвешендә эшләнгән. Аңа шундый ук бронзадан коелган мәхәббәт алласы, канатлы малай Амур килеп кунган. Җәясенең җебен тартып, угын сузган да, шукланып карап тора ул. Бакча аша үтеп-сүтеп йөргән яшь җилкенчәкнең йөрәгенә сөю угын кадамый калмас. Вазадан биек булып өскә бөркелгән су рәшә хасил иткән. Анда салават күпере уйный. Көмеш тамчылар бронза малайны коендыра. Фонтан тирәсендәге түтәлгә язның иркә гөлләре ак, сары нарциссларга сибелә. Заһидә кара сумка тоткан, сул кулын арткарак кайрып, уң кулын тамчылар арасына мәхәббәт алласына таба сузган. Күлмәгенең киң җиңе аны ак күбәләккә охшатып җибәргән.
Ул үзе дә шушы бакчаның бер матур бизәге булып, яшәеш тантанасын тулыландырып тора иде шикелле. Ни уйлый ул? Күңелендә нинди хисләр кайный? Әллә аргы ягурамга илтә торган сукмакка борылыр алдыннан икеләнеп, сагаеп калганмы? Әллә соң кичен биредә берәрсе белән очрашырга вәгъдәләшкән дә, шуны уйлап күңеле кузгалганмы? Алай булуы да бик ихтимал. Озак та үтмәс, сабыйлар да, әби-бабайлар да өйләренә таралыр. Язның алгысы тулы киче бакчаны серле кара өрфиягә урап, һәр агач янында ышык куыш булдырыр. Аларга парлылар кирип посар. Ләкин син, ак күлмәкле кызыкай, юкка талпынасың, ышынасың. Бүген кич син ул парлар арасында булмассың шул инде. Бер мизгелгә Сәйтнең күңелен кызгану, үкенү хисе тырнап узгандай булды. Сумкасы шактый авыр күренә, китап-дәфтәр тутыргандыр инде дип уйлап куйды ул. Һәммәсе бар бу кызда. Дөньяның җаен аңлау гына юк. Токтагулов кыска керфекләрен аска төшерде. Кызганам дип җибеп төшәргә ярамый да аңа. Үзен кайгыртырга кирәк иде. Менә Заһидә борылды да бакчадан чыгып, урам аркылы каршыдагы таза йортка таба юнәлде. Бер мизгелгә туктап калды. Әгәр ул ишекне ачмаса, бусага аркылы атламыйча кире борылып китсә, язмышы бөтенләй башкача булыр иде, бәлки. Ләкин юк, ничек кенә булмасын, бу кичне Заһидә тулай торагына кайтып керәчәк түгел иде. Токтагулов мең төрле башка хәйлә табачак, барбер аның юлын кисәчәк иде. Ул инде кыз кире борылган очракта нишләргә икәнен уйлап, төрле планнар корган иде. Трамвайга утырса, кесәмнән янчыгымны урлады дип бәйләнергә була. Яисә урамда берәр милиционер күренсә, шуның турыннан узганда колагына пышылдарга: «Бозык хатын бу, миңа начар шир яктырды. Милицияга алып барыйк әле» дияргә. Ләкин улайга китсә, эш катлауланачак, кирәкмәгән шаһитлар пәйда булачак. Токтагулов өчен исә мәсьәләне тыныч хәл итү күпкә хәерлерәк иде. Нәкъ ул теләгәнчә килеп чыкты да. Заһидә зыйфасының нәфислек һәм көч катыш хәрәкәт белән киереп, авыр имән ишекне тартты. Һәм эшкә атлады. Сәет канагать елмаеп, фонтан янына килде, күзен кысып, кулын мәхәббәт Алласына таба сузды. Салкын тамчылар гүяки аның борчуларын юып төшергәндәй булды. Иң авыры эшләнгән. Хәзер теге бинага керәсе дә, мәсьәләнең аслын аңлатып, рапорт кына язасы калган иде. Шуның белән аның вазифасы төгәлләнәчәк. Ак күбәләккә охшаган кызның язмышы башка кулларга күчәчәк иде. Ә башка куллар дигәне ул үзе әкрен генә әйләнә торган бер сырлы тәгәрмәч кебек иде. Аңа берлексәң, ышкыну бик авыр. Ничек кенә тыпырчынсаң да, бер сырдан икенчесенә шудырып кына торалар. Ишекнең эчке ягында хәрби киемле кырыс егет басып тора иде. Ул Заһидәнең студент билетын сорап алды да, ачып карагач, янындагы тумбочкадан кара телефон трубкасын күтәреп, «Кадермәтова килде» диде. Аннары трубканы урынына куеп, Заһидәгә таба борылды. «Бер минут торып торыгыз» диде. Озак көтәргә туры килмәде. Читләре яшел, уртасы кызыл тар палас түшәлгән киң имән баскычта күксел костюм кигән ыспай егет күренде. «Килеп җиттегезме?» диде ул ачык елмаеп. «Исәнмесез? Әйдәгез, көтәбез». Заһидә егетнең ягымлы йөзен күргәч, тынычланып баскычтан менеп китте. Өске катның коридоры биек, диварларның аскы өлеше
имән такталар белән тышланган иде. Идәнгә баскычтагы төсле тар келәм сузылган. Җанны изә торган авырлык бар иде монда. Ләкин Заһидә шумлану хисенә бирешмәскә тырышты. Егет арарак китеп, зур имән ишекне ачты да: «Рәхим итегез», диде. Бүлмәдә һәр нәрсә, аяклары сырлап эшләнгән карасу шкафлар, урындыклар, зур имән өстәл өстендә бик күп ручкалар сыйган каләм савыты һәм яшел абажурлы мәрмәр лампа артык саллы, авыр булып күренде. Ниндидер кырыслык, шомлылык бар кебек иде биредә. Биек тәрәзәдән сузылган кояш нурлары гына күңелне изә торган бу мөхиткә бераз җан өрәйде кебек. Егет үзенең исемен әйтеп тормады. Өстәл артына узып, Заһидәгә каршысыннан урындык күрсәтте. «Бераз гына көтәргә туры килер», диде. «Ашыкмыйсыздыр бит?» «Сабыр итәргә була», диде Заһидә, бик үк шишелеп китмичә. Егет елмаеп, башын чайкап куйды. «Сабыр итә белү бик яхшы сыйфат инде ул», диде. «Һәр эштә кирәк. Сез магаен студенткадыр». Заһидәнең кайда укыганын белгәч, егет сүзне сүзгә ялгап, нинди фәннәр укытылуын, бу сессиядә ничә имтихан бирәчәкләрен сораштырып алды. Ул әңгәмәне бик шома итеп, чын күңелдән кызыксынгандай алып бара. Әмма барбыр вакытны гына сузганы сизелеп тора иде. Бер-ике тапкыр ул башын читкә борып, иснәштереп тә алгандай итте. Ниһаять, урыныннан кузгалды. «Сез монда аз гына утырып торыгыз, мин хәзер», дип чыгып китте. Аның артыннан ишек тавышсыз гына ябылды. Бүлмәдә тынлык урнашты. Байып барган кояшның нурлары сүрелә төште. Почмакларга күләгә кереп уялагандай булды. Менә ниһаять ишек ачылып, аннан гимнастерка, кара юбка, күнитек кигән, кыска чәчләрен берет белән бастырган, тупас чырайлы бер хатын күренде. «Кадәрмәтовымы?» дип сорады ул. Заһидә сагаеп әкрен генә урыннан күтәрелде. «Әйе, мин». «На выход», диде хатын командирларча тавыш белән. «Нәрсә?» «Бүлмәдән чык диләр сиңа. Бу портфель синекеме? Ал». Коридорда Заһидә уңга баскыч ягына таба борылган иде, арттан «Сулга» дигән команданы ишетеп тукталып калды. «Сулга атла», диде хатын. Сулга, аска, уңга дигән командаларны үтәп, арттан каты-каты басып килгән аяк тавышлары кинә бармалы коридорлар, баскычлар буйлап шактый атлады Заһидә. Барган сайын коридорлар кутсызрак, идән пычраграк күренде. Ахырда баскыч кырыйларында рәшәткәләр пәйда булды. «Чишен», диде хатын, аны бер кысан бүлмәгә алып кергәч. «Ничек? Нәрсәгә?» «Чукрак түгелсеңдер бит. Чишен». «Сез нәрсә? Мине кулга алдыгызмы әллә?» «Туктагуловны чакырыгыз». «Чакырырлар. Кирәк дип тапсалар». «Ордер? Ордерыгыз кая?» «Ордеры да булыр, калганы да. Сал күлмәгеңне». Хатын тупас итеп аның җиңеннән тартты. Заһидә чирканып китте, ашыгып итәген өскә күтәрә башлады. «Бөтенләй чишен. Миңа аркаң белән борыл. Аякларыңны киң җәеп бас. Нәрсә мыштырдыйсың? Алга иел». Хатын аның шәрә аркасына төртте. Аннары колагы артларын капшады, чәчен туздырды. Бармаклары боздай суык һәм каты иде. Тентегәннән соң Заһидәне төрмә камерасына кертеп яптылар. Дивар буйларындагы икешәр катлы ятакларга, түшәм астындагы рәшәткәле тәрәзәгә карагач, ул үзен бастырылгандай хис итте. Тынчу һава сулыш юлларына пычрак чүпрәк булып кереп тыгылды. Артыннан тимер ишек шартлап ябылганда, ул хушыннан язар хәлдә иде. Иркен басуларда, елга буйларында, әрәмәлекләрдә балдай татлы һава сулап үскән, карашы белән киң офыкларны иңләргә күнеккән авыл баласының җаны
вөҗүде мондый кысанлыкка чыдый алмый. Йөрәге күкрәк читлеген тишәрдәй булып дөпелдәде. Әгәр хәзер үк чыгармасалар, үләчәген тоеп, йодрыклары белән тимер ишекне төяргә тотынды ул. Ачыгыз, чыгарыгыз мине. Ялгышлык бу, хата. Минем бер гаебем дә юк. Токтагуловны чакырыгыз. Шашма, диде артта утыручы хатыннарның берсе. Барыбыз да синең кебек. Гаепле кеше юк монда. Карале, сабый гына түгелмесең бу, диде кайсыдыр. Бала чагаларны да тотып яба башладылар инде. Ничава, монда тиз өлгерер, диде икенчесе. Кемдер Заһидәнең иңеннән кычып алды. Бергәләнмә, сеңелкәш, кулларыңны авырттырырсың. Әйдә, утырыйк әле менә монда. Хәзер кич инде. Сиңа кирәк кеше эштән киткәндер. Иртәгә килер, Алла боерса. Бер кичкә кермишкә дигәннәр. Сабыр ит. Берсе көнгә зачет, минем әзерләнәсем бар, диде Заһидә күз яшьләренә төелеп. Хатыннар көлеп җибәрделәр. Кайсыдыр сызгырып куйды. Карале, студент кыны керткәннәр бит безнең янга. Портфеле дә бар әнә. Монда башка төрле фәннәрдән имтихан бирергә туры киләчәк сиңа, сеңелкәш. Шуларына әзерлән, диде берсе сузып. Икенче көнне ишектәге кечкенә тишек яныннан китмәде Заһидә. Коридорда аяк тавышлары ишетелгән саен, колагы белән тимергә бергә иде. Ишек ачылгалады, кемнәрнедер чакырып та чыгардылар. Әмма Кадермәтова фамилиясын әйтүче булмады. Аннары ял көннәре җитте. Аннары дүшәмбе, сишәмбе дә узып китте. Заһидә инде бәргәләнми. Надзиратель хатынга ялынып кына эндәшә иде. Ләкин җавап бер булды. Кирәк булгач чакырырлар. Заһидә шашар дәрәҗәгә җиткән күзләре белән бүлмәдәшләренең әле берсенә, әле икенчесенә карый. Һаман бер сүзне такрарлый. Минем бернинди гаебем юк. Студент мин. Зачетымны бирә алмый калдым. Ник тоталар мине монда? Көтешкеч хата бит бу, ялгыш. Урыс халкы бик дөрес әйткән бит. От сумы до тюрьмы не зарекайся, диде бер хатын көрсенеп. Теләнеп йөрмәм, төрмәгә кермәм дип ант эчмә дигән сүз. Саный китсәң, монда ярты халык гаепсезгә утыра. Алай гына да түгелдер әле, дип өметсез тавыш белән җөпләде икенчесе. 6 кешегә исәпләнгән камерада утыручы бу 13 хатынның берничәсе Мәскәүдән кием салым алып кайтып саткан. Берсе Чуашстаннан үз шәһәренә чүпрә ташыган. Тотылганнар. Спекуляция өчен җавапка тартылачаклар. Бәгъзеләре караклыкта гаепләнә. Орада кеше үтергәне дә бар икән. Бер хатын исерек ире белән кара-каршы сугышканда, үзен үзе белештермичә пычак кадаган. Заһидә ниһаять ярсудан талчыгып, басынкыланып киткәндәй булды. Уйлана башлады. Ул үзенең Тауфикны яклап чыкканын, Кырым татарлары турында язган шигырен, җыелыш җыярга маташканын исенә төшерде. Чүпрә саткан өчен тотып япканны андый кыланмышлар өчен утырталар инде. Һәм аның бәгыренә кытып салкыны булып өерелеп, 37нче елларның шаукымы бәреп кергәндәй булды. Кем китереп тыкты аны бу таш капчыкка? Токтагуловка аның хакында кем әйткән? Һәм иң ачысы, мигә утлы без булып кадалганы нишләтерләр аны монда? Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Ниләр булды икән Мортазаның әнисе белән? Деладагы кәгазьләр бу сорауга ачык итеп җавап бирмәде. Сидоров фамилияле тикшерүченең
Сорау алу беркетмәләрендә дә һаман шул Гарипов хакында, Мәскәүгә хат юлларга маташу турында сүз бара иде. Заһидә белән төрмәдә очрашкан кешеләрне табарга кирәк дигән нәтиҗәгә килде Мортаза. Бәлки, алар чын дөресен сөйләр. Тик аларны каян эзләргә? Эш тагын Илүсәгә барып терәлде. Иң элек табиб белән сөйләшсин диде ул. Алар кешелекле, ярдәмчел. Фамилиясе ничек дидең әле? Гельмс. Бигрәк әйбәт икән. Нәрсә әйбәт? Сирәк очрый торган фамилия. Эзләргә җиңел. Минем әти момент табып бирә аны. Һәм чыннан да 2 көннән Б. Гельмсның адресы Мортазаның кулында иде инде. Баксаң, хатын кыз икән ул. Эльза Бруновна. Сәер фамилияле табибә Идел буе немесләреннән булып чыкты. Шәһәр үзәгендә, ур өстендәге бакча эченә урнашкан, кайчандыр бик затлы булган, хәзер инде нык искергән йортларның берсендә яши икән. Фатирның ишеген киң чырае буразналар сызылгандай җыерчыкланган, иннек ягылган иреннәре өстенә каралып мыек чыккан, юантык гәүдәле яланбаш карчык ачты. Сәламны алгач, Мортазага җете үткен коңгырт күзләре белән берничә тын текәлеп карап торды да: «Менә хәзер аермачык исемә төште», – диде ул. «Сез әнигезгә охшагансыз. Сезнең отчествогыз Виленович, фамилиягыз Кончуров, шулай бит?» Мортазаның йөзе тартышып куйды. Телефоннан сөйләшкәндә ул үзен Кадерматованың улы дип таныштырган, фамилиясын әйтмәгән иде. Ләкин нишләп әле бу апа аны ниндидер Кончуровның улы дип белә һәм шул хәтле ышанып әйтә тагын? «Юк, ялгыштыгыз», – диде Мортаза. «Османович мин, Асанин». «Нимәк алар бергә булмаганнар?» Эльза Бруновна кыенсынып киткәндәй булды. «Гафу итегез, бәлки, ялгыш ычкындырганмындыр. Кызганычка каршы, мин аларны шундук күздән югалттым. Аннан соңгы язмышларын белә алмадым. Үзегез дә аңлыйсыздыр, безгә берни белән дә кызыксыну күрсәтергә ярамый иде. Әнигезнең хәле ничек соң?» «Әни күптән вафат инде». Эльза Бруновнаның йөзе тагын да картаеп киткәндәй булды. Ул борылып, өскә ут кабызылган булса да, шактый караңгы, борынгы шкафлар белән тыгызланган алгы бүлмәгә, аннары зал ягына таба атлады. «Узыгыз», – диде. «Менә биргә, диванга утырыгыз». Үзе киң култыксалы, иркен, йомшак кәнәфигә утырды да, түгәрәк өстәлгә уң терсәген куеп, ияген кул аркасына терәде. «Нинди аяныч», – диде ул көрсенеп. «Гафу итегез». «Ничә яшьтә вафат булды ул?» «35-тә иде». «Һәм диагноз?» Табибәнең йөзендә сагаю, хәтта курку чагылгандай булды. «Бавыр циррозы». «Әлбәттә, әлбәттә», – дип башын селкеде апа. «Сорап торасы да юк. Башкача булу мөмкин дә түгел. Сез әтиегез кулында үстегез, димәк». «Әти һәм үги әни кулында». «Шуннан курыккан идем дә инде мин». «Нәрсәдән курыккан идегез?» Хатын башын югары тоткан хәлдә бераз вакыт почмакка карап утырды. «Сезнең дөресен белергә тулы хокукыгыз бар, әлбәттә», – диде табибә. «Ләкин нигә мин? Ни өчен мин?» «Мин әниемнең делосы белән танышкан идем», – диде Мортаза, шактый ук аптырашта калып. «Сез аның авыруы хакында белешмә язган булгансыз. Мин медицина терминнарын аңламыйм. Почеркыгызны да танып булмады. Бәлки, үзегез әйтерсез. Нәрсә белән авырды ул?» «Әйе, сезнең хокукыгыз бар. Әмма минем бурычым», – диде хатын буталып.
Мортазаның гаҗәпләнүе артканнан-арта барды. Сезнең бурычыгыз кем каршында? Дәүләт, дөресрәге, ватан каршында дияргә кирәктер. Мин ант биргән кеше. Дәүләт серен чишәргә хакым юк. Шуннан соң шактый вакытка тынлык урнашты. Мортаза табибәнең аңлатуын түземсезләнеп көтә. Эльза Бруновна исә нәрсәгәдер икеләнә, уйлана кебек иде. Минем әниемнең дәүләт серенә ни катышы булсын, диде ниһаять Мортаза. Белсә дә, тел һәм әдәбият серләрен генә белгәндер. Филология факультетында укыган бит ул. Делода дәүләт сере хакында сүз юк. Эльза Бруновна егетнең бер катлылыгына гаҗәпләнгәндәй, башын як-якка чайкады. Делоларга һәр чакта да дөресе генә язылса икән. Нәрсә язылмаган соң анда? Мин үзем дә барысын белмим. Күргәннәремнән чыгып, уйланам гына, шикләнәм генә. Нәрсәдән? Әллә берәрсеннәнме? Кинәт табибәнең сүз чишмәсе ярылып киткәндәй булды. Ул ашыгып сөйли башлады. Яшьләр өлкән буынны күндәмлектә, сарык көтү кебек кая кусалар, шунда барып, баш иеп яшәүдә гаепли. Золымга күмәкләшеп каршы туру булмаган диләр. Алар 1000 тапкыр хаклы. Әйе, берәүләр залимнәргә хезмәт итте, икенчеләр алданып аларга иярде, өченчеләр һәммәсен аңласалар да, куркудан өнсез калган иде. Инде кем дә булса аз гына баш калкытса, андыйларны юк итүнең системасы бик яхшы киләнгән иде шул. Дөрес, безнең чорда аның әйләнеше кимәгән иде инде, ләкин ул җимерелмәгән, исән иде һәм эшләвен дәвам итте. Өлкән яшьтәге табибәнең бу рәвешле үрсәләнеп сөйләнүе Мортазаны аптырашта калдырды. Моның ниндидер бик тирән бер мәгънәсе барлыгы сизелә. Әмма Эльза Бруновна анысын ачыктан-ачык әйтми иде. Әйе, мин куркытылганнар кавымыннан идем, дип дәвам итте ул. Ә менә Заһидә, синең булачак әниең башын ими торган асыл затлардан иде. Башкалардан аерылып тора иде. Кырган дала уртасында балкыган мәк чәчәге кебек. Минем хәтеремдә ул шундый булып саклана. Һәм аның мәхәббәте дә романтик кыйса булып истә калды. Шуңа күрә мин сезнең фамилиягыз Кончуровтыр дип уйлаган идем дә. Мин сезне аңламыйм, диде Мортаза. Нигә сез ачыктан-ачык кына сөйләмисез? Ул хәлләрдән соң 30 ел узды бит инде. Дәүләт серләре дә әллә кайчан ачылды. Эльза Бруновна нинди бер катлы син дигәндәй, ачы көлемсерәп карады. Сернең нинди булмас. Ул чакта хәтта көчле өермә дә дәүләт сире булып саналды. Аның турында гәзитләргә язарга ярамады. Андыйлар ачылды. Әмма бар шундый яшерен әйберләр, алары бәлки мәңге фаш ителмәс. Бу очракта ихтимал шундыйдыр. Бик тә яшерен һәм хәүфле дәүләт сиренә бәйледер. Тик мин аны сиңа әйтергә тиеш. Юкса, җаным тынгы тапмастыр. Ул тирән итеп сулыш алды да, авырлык белән генә сүзен дәвам итте. Эш былай булды. Бер көнне безгә бер кызны китерделәр һәм сәламәтлеген тикшерергә куштылар. Тикшердек. Ул таза сау, ябылып торудан бераз төсе генә качкан иде. Икенче көнне мине шәфкать туташы белән бергә баш табиб чакырып алды. Ампула бирде. Һәм алдагы көнне тикшергән кызны процедура бүлмәсенә алып кереп, инъекция ясарга кушты. Сау-сәламәт кешегәме?
Нинди укол ул? Нинди препарат дисезме? Ампулының пыяласы шеп-чиста иде. Бер ни дә язылмаган иде, аңлыйсызмы? Аның нинди препарат икәнлеген мин белмәдем, белмим һәм мөгаен бер кайчан да белә алмам инде. Ничек соң сез врач була торып? Аңлагыз. Мин үзем дә анда тоткын идем, диде ачынып Эльза Бруновна. Тоткын? Сез аның ни икәнен беләсезме? Һәм башын читкә борды. Юк, сез аны белмисез. Һәм белмәгез дә. Язмыш сезне андый җирләргә якын да китермәсен. Һәм сез? Әйе, шәфкать туташы уколны ясады. Һәм миңа бер бит кәгазь бирделәр дә, күзәтүләремне шуңа теркәп барырга куштылар. Ләкин делода андый кәгазь юк. Күрәсең, ул бөтенләй башка папка теркәләргә тиеш булгандыр. Ниндигә дисезме? Һәм мин каян белим? Ул минут үттеме, юкмы, кызның хәле кинәт начарайды. Пульсы тигезсезләнде, сулышы авырайды. Шуннан нәрсә? Аңлагыз. Мин аны коткардым ул чакта. Мөмкин булмаганны эшләдем дияргә була. Мин аның йөрәген 2 сәгать буена туктатмый тоталдым. 2 сәгать буе. Гәрчә препаратның составын белмәсәм дә. Һәм андый чакта давалау бик кыен. Чөнки чирнең каян килеп чыкканлыгы билгесез. Ягъни авыру тарихына неясная этиология дип язып куела торган очрак бу. Мортазаның исенә кылт итеп үзләренең заводында булган хәл килеп төште. Мичкәдән чыккан ис белән агуланган йөк ташучыны табиблар коткарып кала алмады. Чөнки агуның ниндилеген белмәгәннәр. Нәкъ мондагы кебек. Һәм 2 сәгатьтән соң ул терелдеме? 2 сәгатьтән соң кирәкле даруны китереп җиткерделәр. Кончуров алып килде. Ул Кончуров дигәнегез табиб идемени? Вилен Кончуров дип җавап бирде табибә, серле итеп. Ул коткарып калды Заһидәне. Әгәр ул дару алып килмәсә, без аны ни тырышсак та алып кала алмый идек. Кем иде соң ул? Кадермәтованың адвокаты диделәр. Ләкин бу мине гаҗәпсендерде. Нинди адвокат? Мәхбүсләрнең берсенең дә адвокаты юк иде ул чакта. Төрмә эчендә андый кешене мин беренче тапкыр күрдем. Җитмәсә адвокатның да нинди идеген әле. Заһидә өчен җанын фида кылырга әзер иде. Хәер, Заһидә үзе дә. Табибә Мортазага үткән караш ташлап алды. Аннары кичерегез диде. Ул адвокат дарун тапкан икән теге уколның ниндилеген дә белгән димәк. Анысын әйтә алмыйм. Миңа аның белән сөйләшергә туры килгәне булмады. Алар тикшерүче белән бик дуслашканнар иде. Хәзер кайда икән соң ул? Кончуровмы? Белмим. Заһидә киткәннән соң ул да бүтән күренмәде. Ә менә тикшерүчене, Антон Никитичны әйтә алам. Күптән пенсиядә инде. Хәлләрне белешеп торабыз. Бер-беребезне бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Шалтыратыгыз сез аңа. Әйбәт кеше ул. Ә нигезгә бик күп яхшылыклар эшләде. Тикшерүче яхшылык кылганмы? Ә нишләпсең алайса Мортазаның әнисе сөргенгә эләккән? Ни гаебе өчен? Эльза Бруновна башын иеп кәгазьгә Антон Никитичның адресын, телефонын яза иде. Шунлыктан Мортазаның чырайында чагылган гаҗәпләнү галәмәтләрен күрмәде. Ул сезгә әлбәттә миннән күбрәкне сөйләр. Мине дә онытмагыз. Соравыгыз туса шалтыратыгыз. Чынлап әйтәм, бер дә кыенсынып тормагыз. Соңгысын әйткәндә табибәнең тавышында үтенү, ялыну аһәңнәре чагылды. Күзләре яшьләнеп киткәндәй булды хәтта. Сезне күрү минем өчен бик зур куаныч, диде ул озата чыкканда. Менә бит нинди чибәр егет булып үскәнсез, һәм сау сәламәт. Һәм минем күңелне
шик корты кимереп тора иде. Мортаза баскыч мәйданчыгында тукталып калды. Нинди шик? Бар иде инде. Хәзер менә үзегезне күргәч, җаным тынычланды. Ул күтәрелеп, ышкынланып киткән күзләре белән Мортазаның йөзенә текәлеп карады. Бу минутта Эльза Бруновнаның карашында аналарча ярату, бетми сүнми торган олы кайгырту, хәтта горурлану да бар иде кебек. Сез диспансеризация үткәнсездер бит? Хәер, студент чакта тикшереп торганнардыр, диде ул, һич көтмәгәндә. Нинди диспансеризация? Нәрсәгә? Ну, сез бит укымышлы, зыялы егет. Ә интеллигент кеше үзенең сәламәтлеген даими кайгыртып торырга тиеш. Ә нигез булмагач, моны исегезгә төшереп торучы да юктыр, бәлки. Әледән-әле врачка күренеп, сәламәтлекне тикшертеп тору беркемгә дә зыян итми. Сезнең кебекләргә бигрәк тә. Кем кебекләргә? Минем башкалардан ким җирем бармы әллә? Юк, әлбәттә, һич юк. Минем өчен сез барысыннан да мең артык. Тик барыбер, медик буларак үтенеп сорыйм сездән. Нәни генә борчуыгыз булса да, врачка барыгыз. Булай да әледән-әле тикшерелеп торыгыз. Әнигез урынына ялварам, вәгъдә бирегез миңа. Ул дымлы күзләре белән Мортазаның йөзенә төбәлгән, гүяки аның эчендәге иң яшерен, моңарчы үзенә дә сиздерергә теләмәгән сызлавыгын күрә иде. Мортаза аңа аркасы белән борылды. Әлбәттә, әлбәттә, диде ул ашыгып. Исемдә тотармын, барырмын, каралырмын. Хушыгыз. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Урамга чыкканда Мортазаның шигәсенә чүкеш белән бәрәләр кебек иде. Бу нинди табышмак, нинди укол кадаганнар аның әнисенә. Һәм ни өчен әле бу апакай аның, Мортазаның саулыгы белән шул хәтле кызыксына? Борчыла хәтта. Нилектән ул бөтен эшне үтәли күргәндәй кистереп карый. Әллә соң егетнең бик тә эшкә яшерелгән кимчелеген сизеп алдымы? Тик каян? Ничек? Бар шул. Бар Мортазаның яшерен борчуы. Алай гына да түгел. Кешедән ким ягы бар аның. Тик моны тел тибрәтеп берәүгә дә әйтеп булмый. Иң якын дустыңа ачылсаң да көләчәк кенә. Тыштан бәлки күрсәтмәс, ләкин эченнән бичара, тәмам гарип икәнсең дип мыскыллап уйлап куячак. Ә инде ул тагын берәрсенә ычкындырса, гомер буе артыңнан шыш-пыш сөйләп йөриячәкләр. Әйе, 27гә җиткәнче гыйффәтле булып калу егетләрне генә түгел, кызларны да бизәми. Аларны да карт кыз, сазаган дип шуттан чыгара башлыйлар. Ә ир заты турында ни дияргә кала? Мортаза 3-4 тапкыр үзенең ирлеген расларга омтылып карады. Беренчесе армиядә хезмәт иткәндә булды. Себердәге ерак бер гарнизонга эләккән иде ул. Андый җирдә офицер хатыннарына эш юк. Ирләре көн буе учениедә, солдат көтүләп йөри. Ә булар өйдә башларын кая куярга белмичә аптырап ята. Ә яшь йөрәк җилкенә, кан кайный. Марш-бросоклар булганда офицерлар гарнизоннан бөтенләй ерагая. Дневальный булып калган солдатлар исә командирларының гаиләләренә авыр эштә ярдәм иткәли. 30лар тирәсендәге бер чая хатын Мортазаны чакырды шулай. Күп итеп кер юган да шуны эләсе бар икән. Юеш әйбер авыр бит ул, үзе генә күтәрерлек түгел.
Менеп киттеләр икәүләшеп чормага. Алдан эләгән күтәреп Мортаза, арттан теге ханым. Әлешергә дә ярдәм ит инде, диде хатын. Чыннан да, үзенә генә читтен, карават җәймәләре, юрган тышлары зур бит алар. Мортаза баудағы чүпрәкләрнең почмагы идәнгә тиеп пычранмасын дип тырыша. Рәтләп, тигезләп маташа. Теге хатын да, аның аркылы сузылып, кулы белән ышкып шымарткалый. Мортазаның башы әйләнеп китте, бөтен тәне ут капкандай кызыша башлады. Уйлап, чамалап торыр хәлдән узган иде. Нәкъ егетләрчә кисәк борылды да, хатынны умырып, кочаклап алды ул. Баудағы чүпрәкләр чорма туфрагына шуышып төште. Аның өстенә хатын ауды, аннары Мортаза. Шуннан соң баш кызган, күңел күгенең капусы ачылган, тән кылтырана бәргәләнә иде. Ләкин хатын никадәр генә назланса да, егет ничаклы гына ашкынса да, теләгәнчә барып чыкмады. Бәхеткә хатын бөтенләй үк оятсыз-зотсыз түгел икән. Кәйфе шактый кырылган булса да, егетне хурламады. Мыскыллап көлмәде. Син беренче тапкырмы әллә дип сорады ул, бармакларын халат итәгенә сөрткәләп. Әйе, беренче. Гыйфәтле егетләр килгәли шул монда, диде хатын, юатырга тырышкандай. Син артык борчылма, бәлки рәткә керерсең әле. Тавышында исә канәгатьсезлек катыш, өметсезлек ярылып ята иде. Син бар төш моннан, диде ул. Калганын үзем карармын. Мортазаны ул йортка бүтән чакырмадылар. Башка берәү анда еш була һәм бик канәгать булып кайта иде. Армиядан кайткач, рәтләнмәмме дигән өмет белән 2-3 тапкыр шактый тәҗрибәле хатыннарның кочагына кереп карады Мортаза. Иң соңгысында 30дан узган хатын аңа кызганып карады да: "Сиңа, егеткәем, без генә ярдәм итә торган түгел", диде. "Табибка күренми булмас. Бик шәп белгечләр бар бит хәзер. Телисеңме, таныштырам". Мортаза ятыннан җир тишегенә керердәй булып кызарынып чыгып китте. Ул бу хакта уйламаска тырыша. Чынлап гашыйк булсам, җан сөйгән ярым белән кавышсам, бар да үз җайына салыныр әле дип өметләнә иде. Теге хатыннар йөрәккә якын түгел иде бит. Фәкать шуның аркасында гына дәрт кабынмады дип үз-үзен юата иде. Карт табибәнең үткен карашы, эчке бер мәгънә белән әйткән сүзләре аның бәгырендәге авырткан ноктага бөтенләй икенче яктан китереп бәргәндәй итте. Ишек алдына чыккач, Мортазаның күзенә иң беренче булып төртелгән нәрсә кылгаларга тарттырылган озын баулардагы кирләр булды. Аппак җәймәләр кояш нурларыннан кинәнә, талгын җилдә җилпенгәләп куйганда итә. Кемнәрнең татлы серләре сеңгән аларга. Аулак бүлмәләрдә, тылсымлы төннең кара чыбылдыгы астында нинди парлар бу җәймәләрне ак җилкән итеп, ләззәт диңгезләрен кичкән дә канат итеп 7 кат күкләргә очкан икән. Бауларның бәгъзеләренә буйдан буйга ал, зәңгәр, чуар нәни ыштаннар тезеп эленгән. Бәхетле парларның байраклары кебек алар. Һәм Мортазаның өеннән бер кайчан да андыйларны чыгарып элә алмаслар микәнни. Бөтен кешегә былай гына тик торганда бирелә торган бәхет бит бу югыйсә. Аның өчен зур белем алуда, эш урынында югары күтәрелүдә, спорт рекорды куюда таләп ителми. Һәр чиләкнең үз капкачы табыла диләр. Хатыннар белән надан да, ялкау да йоклый. Баланы аны ахмак та ясый. Шуңа күрә аның өчен берәүнең дә түшенә орден такмыйлар. Киресенчә, хатын-кыз белән артык мавыккан, һәр җилпенгән итәк артыннан чабарга әзер торган,
Берәр чытлыкның шәрә боты ялтыраган сайын селәгәе аккан кешеләрне бик үк хөрмәт тә итмиләр кебек. Ләкин бу өстән караганда гына шулай. Ират халкы ак җәймә өстендә күрсәткән көч гайрәте белән мактанырга бик тә ярата. Ул инде 3 егет бергә җыелып, тәмәке киретеп җибәрсә, хатыннар хакында шаярышып, көлешеп алмый, калынмый. Тормыш мәшәкатьләрен онытып, күңелне күтәреп җибәрү өчен шулай кирәк дип санала. Хәлләр ничек? Шәп тора әле хәлләр. Хатынның күңеле бик хуш. Әле менә 3нче көн урман кисеп, эт булып кайткан идем. Кылызарлык хәлдә калмаган. Ашыкны көчкә авызга китерәм. Малай, хатын тузына башлады бит бер заман. Әле мәшене тибеп очыра, әле баланы төртеп җибәрә. Баштарак моның хикмәтен аңламый тордым. Бираздан барып җитте миңа. Әйтәм. Имәндә икән шикләвек. Хатынны сарайга дәшеп чыгардым да, пешәнлеккә алып менеп, бөтен көчне җыеп булдырдым бит. Киләдем тегене. Кире өйгә кергән идек, кояш чыккандай булды. Мәшегә дә сөт бирелде, малайның да башыннан сыйпады. Ну, хатын янда булганда яхшы ул. Әле менә мин 2нче шәһәргә имтиханнар бирергә барган идем. Заочно укыйм бит. Үзегез беләсез. Имтиханнарны шома гына тапшырып булмады. Тагын бер айга калырга туры килде. Китаптан күз алмый берәр атна утыргач, ми түнә башка берни керми башлый, чөнки астан тыңгы юк. Шарасын күрми булмый, кибеткә кереп, бер яртыны кесәгә тыгам да китәм таныш адресларның берәрсенә. Адресларың шулай күпмени? Һаман берсенә йөрү хәүфле бит ул. Дөрес аңламаулары мөмкин, артык сыланулары. Хатын әйбәт бит минем. Тормышны бузасы килми. Хатыны булганга рәхәт ул. Әмнә буйдак чакта, теге студент елларда ничек читен иде. Кайчакта урамнан барганда, берәр шибәрне күреп, фигура бозыла да куя, атлап бар әмәл калмый. Анда инде берәр багана янына туктап, игъланнар укыганга сабышасың. Шактый торасың шулай, бер аягыңны алгарак сузып, тәмәке суырып. Мортаза да башкаларга ияреп, шаркылдап көлә. Кайчакта берәр анекдот кыстырып җибәрә. Ләкин асылда мондый сөйләшүләр аның җанын гына ачыттыра. Хәзер бу ачыну тагын да көчәйгән иде. Карт табибәнең борчылуы тикмәгә генә түгел билгеле. Теге уколның зыяны Заһидәнең үзенә генә түгел, баласына да тимәде микән дип шикләнә ул мөгаен. Нишләткәннәр аның әнисен? Кем әйтер моны? Агуга каршы дару алып килгән Вильянмы? Кем ул? Аны каян табарга? Эльза Бруновна дөрес шикләнде. Вилен Кончуров бернинди дә адвокат түгел иде. Химия белгече иде ул. Һәм фәнни тикшеренү институтында аның да бик югары дәрәҗәле саналган 1нче бүлегендә эшли иде. Биредәге галимнәрнең хезмәте дә, алар үзләре дә атом һәм водород бомбаларын ясаучылар, ракеталарның су асты кимәләренең проектларын эшләүчеләр кебек үк дәүләт сере булып саналды. Чөнки алар разведка өчен кирәкле яңа төр матдәләр ясау белән шөгыльләнәләр иде. Бу бүлек институт бинасының 2нче катында, калын тимер ишек артында урнашкан. Аңа фәкать котлы йозакны ачып, эчке яктагы сакчыга махсус пропускыңны күрсәтеп кенә кереп була. Мондагылар башка бүлекләрдә эшләүчеләр белән бөтенләй диярлек аралашмый. Кунак йөрүшүдә, хәтта тукталып хәл белешүдә юк. Алар үзләрен бүтәннәрдән күпкә югары саныйлар. Чөнки киемнәренә, яшәү рәвешләренә, ялтырап торган кара ботинкалары белән институт коридорларына нык басып йөрүләренә караганда, хезмәт хакында чагыштыргысыз күбрәк алалар иде. Аларның туры муеннарына, кысылган иреннәренә һәм каршыларындагы
бер ноктага текәлгән салкын күзләренә бер караш ташлауга, кайда эшләгәннәрен чамалап була иде. Дөрес, шәхес культы фаш ителгәннән соң, 60-нчы еллар башындагы язгы җилләр бу коридорга да бәреп кереп, сискәндереп җибәрде һәм биредә эшләүче кәттә егетләрнең җилкәләрен бөрештереп, муеннарын бөкте. Ләкин менә еллар үтте. Вилен институтны алтын медаль белән тәмамлап, биргә эшкә килгәндә, сәясәтнең угы сәгать теледәй тагын элекке якка авышкан иде инде. Бигрәк тә разведка, контрразведка үсенеп киткән. Чөнки елдан-ел көчәя барган салкын сугышның төп фронт сызыгы асылда шул өлкәдә уза иде. Бер кемгә дә сер түгел, фәнне алга этәргән төп көчләрнең берсе ул сугыш. Дөньяны шаккаттырган бик күп ачышлар нәкъ менә сугыш коралларын камилләштергәндә, аларны торган саен куәтлерәк, җимергечрәк итү өчен тырышканда ясала. Химия өлкәсендә дә бу шулай иде. Уйлап карасаң, исең китәрлек. Галим дип аталган акыл ияләре адәм балаларын үтерү өчен нинди генә агулар уйлап чыгармаган. Алар уйлап таба тора, заводлар меңәр тонна эшләп чыгара, поездлар ил буйлап тарата. Ахырда санап карасалар, җир шарындагы бөтен җан иясен юк итәрлек агу ясалган икән. Монысы күпмедер дәрәҗәдә халыкка мәгълүм булганны, аның әле билгесез калганнары да бар. Мәсәлән, разведкага кагылышлы өлкәдә. Бу серләрнең ачылмавы бер дә гаҗәп түгел. Чөнки андый матдәләрне тегендә-монда йөртер өчен тимер юл вагоннарының хаҗәте юк. Разведкага кирәк нәрсә энә очына сыярга тиеш. Ул энәне, мәсәлән, зонтик таягының башына беркетеп куясың. Аннары урам буйлап барганда, тигез җирдә абынып, зонтигыңны ялгыш болгап җибәрәсең, һәм ул очы белән бер узгынчыга төртелә. Теге сискәнеп куя. Син аннан кешелек белән гафу үтенәсең. Аңлашасыз, илмаешасыз. Теге адәм энә чәнчелгән янтыгын угалап куя да, бу хакта шундук онытып, үз юлы белән китеп бара. Ләкин ул ерак китәргә тиеш түгел, егылырга тиеш ул, һәм шул егылуыннан тормаска. Аны күтәреп алып хастаханәгә илткәнче, табиблар тегене моны караштырганчы шактый вакыт үтәр. Ул арада әлеге адәм мәңгелеккә күзен дә йомып куяр. Бу хәлләр чит илдә булачак бит инде. Анда кешенең кадере зур. Сау-сәламәт ир-егетнең кинәт үлүе күпләрне сәерсендерәчәк. Шау-шу кубачак, тикшерү башланачак. Менә шул вакыт андагы галимнәр анализлар алып, төрле яктан тикшергәндә, теге агу табылырга тиеш түгел. Колба пробиркаларда нинди генә матдәләрне катнаштырып азаплансалар да, нинди генә микроскопларга күзләрен тегәп баксалар да, нәтиҗәдә неясная этиология, ягъни үлемгә китергән чирнең сәбәбе ачык түгел дигән сүз торып калырга тиеш. Димәк, агуның бик көчле, тиз тәэсир итүчән һәм шул ук вакытта организмнан бик тиз чыгарыла торган булуы зарур. Менә шушындый агулар ясау белән шөгыльләнә иде институтның яшерен бүлеге. Һәм биредә миен көчен сыккан талант ияләренең исемнәре сер булып саклану бик тә табигый иде. Монда ясалган бөек ачышларның авторы кем булу озак еллар, бәлки галим үзе бу якты дөньядан киткәнче билгесез булып калачак иде. Хәлбуки яшь галим Виленның нәкъ менә соңгысы белән һич тә ризалашасы килми иде. Гомере буе серлелекнең караңгы базында ятасы килми, якты дөньяга чыгасы килә иде аның. Шушы тыелгысыз теләк ашкыну аны югарыдагылар сызып куйган төп юлыннан кырый сукмакка тайпылдырды һәм Заһидә белән очраштырды.
Ул былай башланды. Язның җәйгә күчкән көннәрендә яшь күңелләрнең бик тә дәртле, чамасыз алгысыган чорында Вилен үзенең остазы профессор Рассикаев белән сөйләшеп утыра иде. Бу яңа препаратның бик үзенчәлекле бер ягы ачылды бит әле, диде профессор. Син үзең аны мөгаен күз алдыңда тотмагансыңдыр да. Без монда табиблар белән дә сөйләшеп алдык. Гаҗәп хәл. Моңарчы күзәтелгәне юк иде. Һәм ул күзлеген тупык борын очына табарак шудырып, калын пыялалар өстеннән шәкертенә текәлде. Аның шал кергән киң кашлары астыннан тонык соры күзләрендә соклану чагылды. Өстәлнең икенче ягында утырган Виленның болай да төс сыны тагын да турайыбрак китте. Аксыл чырайында канәгать елмаю балкыды. Тигез, тыгыз, аппак тешләреннән нур сибелгәндәй булды. Чибәр йөзе, зәңгәр күзләре үзенә бер ымсындыргыч, шул ук вакытта шумлы яктылыкка уралды. Көчле, дип уйлады профессор, ерак китәчәк. Әмма юлына аркылы төшүдән Ходай сакласын, шәйнәп кенә ыргытыр. Шул ук вакытта егетнең күзләрендә үзенең сурәтен күргәндәй булды ул. Ә анда таушалган костюмы астында иңнәре салынып төшкән, бөрешкән карт чагыла иде. Бер генә мизгелдә профессорның күңелен көннәшү хисе теле бозды. Тик бер нишләп тә булмый шул. Яшьлекне дә, гайрәтне дә картайып үлгәнче саклап булмый. Ә менә гомер буе туплаган белемеңне, тәҗрибәңне югалтмый саклау, хәтта үзеңнән соң да яшәрлек итеп калдыру бик мөмкин эш. Кыргый җанварга охшаш бу егет олыгайган галимнең хезмәтләрен, ачышларын киләчәккә алып барачак иде. Чөнки профессорның иң өметле һәм сөекле укучысы иде ул. Ник соң әле син үзең ясаган препаратның нинди хикмәте барын сорамыйсың, диде профессор. Ул элеккеләрдән күпкә тизрәк тәэсир итә һәм эз калдырмый, диде Вилен бик ышанычлы, нык тавыш белән. Алай гына түгел шул. Яңа бер сыйфаты килеп чыкты әле аның. Арка миенә тәэсире бик көчле икән. Андагы аерым бер үзәкләргә. Безгә шундый бурыч куйдылар да бит инде, тиз һәм көчле тәэсир итсен диделәр. Аның өчен арка миенә тәэсир итү кирәк тә. Үз сүзле дә инде бу егет. Кайбер нерв үзәкләренең чамадан тыш артык активлашуы күзәтелә. Марафон чабышына чыкмыйлардыр бит, диде көлеп Вилен. Син авызыңны җыя төш. Чабуын чапмыйлар, егылып яталар. Әмма кайбер органнары чамадан тыш активлаша. Егетнең юка иреннәре кысылды, елмаюына ризасызлык галәмәтләре кушылды. Ул үзенең яшьлеге, гайрәте биеклегеннән каршысындагы картка куе сары керфекләрен кыса төшеп, сынап һәм кимсетеп карады. Эшле, дип уйлады карт. Безнең эштә җибегәннәр, изелеп төшкән буламыклар мантый алмый шул. Ни хәл итәсең, каты бәгырьле, таза тешле кешеләр кирәк. Алга куйган бурычны үтәдек без үтәвен. Профессор күзлеген кире урынына күтәреп, карашын ялтыравык өстәл тактасына төбәде. Препаратның тәэсире 15-20 минуттан башлана һәм бик тиз көчәя. Монысы без теләгәнчә. Әмма побочный эффекты. Нәрсә, нинди эффект? Вилен алга ушыбрак остазының авызына текәлде. Кыланмышларыннан күренеп тора. Белә иде ул эшнең хикмәтен, бик яхшы белә иде. Әмма моны профессор авызыннан ишетәсе килә иде. Синең препаратыңнан җинси дәрт кузгала икән, диде карт, карашын читкә төбәп. Һәм һич сүрелми диләр. Полковник Кончуровны бу бик сәерсендерде. Анысы артыкка киткән ди. Без сезгә ирлек җигәрен көчәйтүче дару ясарга кушмадык, ди.
Полковникның фамилиясын әйткәндә, профессорның тавышында үзенә бер аһәң, курку катыш хөрмәт чагылып узды. Вилен исә көлеп җибәрде. Әгәр дә кеше үз гомеренең соңгы минутларында татлы хисләр кичерә икән, безнең разведкага оннан ни зыян? Анысын сез полковник белән үзегез сөйләшерсез, диде чал кашын җыерып профессор. Абыегыз бит ул сезнең. Әйе, туганнар без. Бер нәселдән, диде Вилен, профессорның соравын җавапсыз калдырмас өчен генә, битараф тавыш белән. Аның уйлары башка да иде. Побочный эффект һәр даруда бар, дип дәвам итте ул. Һәм анда зыянлы да түгел икән бит. Җан бир алдыннан җинси теләк дигенә, каршысында чалгы тотып торган әҗәлне күрми кеше матур кыз белән кычышу, сөешү турында хыяллана. Анысы инде ничектер? Патологоанатомнар мәрхүмнең күңелендә нинди хисләр кайнаганын безгә язып бирмиләр. Һәм менә эрекциянең үлгәннән соң да сакланганын язалар. Хәтта астына сызып куялар. Чалбар кигезерлек түгел, табутка салырга уңайсыз диләр. Ярый, бездә андый мәетләрне туганнарына бирү гадәте юк. Суд карары тормышка ашырылды, гәүдәсе фәлән зиратка күмелде дигән белешмә генә җибәрәләр. Ә менә чит илдә, мәрхүмнең якыннарында берәр шик тусамы? Андагы бөтен табибларны, аларга өстәп үзләренең контрразведкасын аякка бастырулары ихтимал. Безгә шул кирәкмени, ди полковник Кончуров. Хәер, үзе аңлатыр әле. Баядан бирле урынында кыбырсып утырган Вилен остазының бу озын нытыгын ахыргача сабырлык белән тыңлап бетерә алмады. Сикереп торды да ишек яныннан урап килде. Һәм кинәт башында ниндидер уй чагылып узгандай туктап калды. Җинси теләк бетми димәк. Ә хатын-кызларда ничек? Профессор күзлеге өстеннән янә аңа текәлде. Аның карашында көннә шу катыш курку чагылды. Әйе, ерак китәчәк бу егет, бик ерак. Кылачы киң, биккә күтәрелергә омтылышы көчле. Ачар да, күтәрелер дә. Заман икенчеләнеп бара шул хәзер. 50нче еллар башындагы кебек оядан очып чыккан һәр лачынның канат очларын кыркып тору кимәде. Кыркучыларның кайшылары үтмәсләнеп килә шикелле. Өстәвенә бу егетнең яклаучысы да көчле. Минем шәкертем эшемне дәвам итүче дип мактануында профессор. Нинди шәкерт булсын ул аңа? Гомер буе куркып, төрмәгә ябып куймагайлары дип коты очып, эштән калтырап яшәгән картка. Кемнеңдер айт дигәненә тайт дип торган, Ходай биргән бар талантын үзе теләгән эшкә түгел, башкалар кушканны үтәүгә багышлаган фән кешесенә. Әнә, бу егет остазым дип әдәп тә сакламый. Һаман үз 90-90. Хатын-кыз кайгысында. Профессорның каршына килеп баскан да, өстәл аша иелә төшеп, без күзләрен аңа төбәгән. Федор Кузьмич, хатын-кызлар турында патологоанатомнар ниләр яза? Синең препаратың аларда сыналмаган әле. Анысы белән контрразведка бик кызыксынмыйдыр да. Хатын-кызларга алар, мөгаен, башка чара кулланалардыр. Абзыйга әйтәм әле дип, тагын ишек яныннан әйләнде Вилен. Фән өчен бик кызыклы бит бу. Шулай бит, Федор Кузьмич? Бәлки, диде профессор авыз эчендә чүбек әүләгәндәй. Эксперимент үткәреп карарга була. Хатын-кызлар төрмәсенә заявка бирсеннәр соң, берәр яшь, сау-сәламәт кандидатура тапсыннар. Мин кул куярмын. Әйе шул, абзыйга сездән хат алып барырга кирәк, диде Вилен. Ул башына килгән һәр эшкә шундук тотына торган иде. Нәрсәгә сузарга? Калган эшкә кар ява диләр. Һәм ул профессор өстәлендәге кара телефон аппаратына сузылды. Аппарат янында кәгазь ята. Анда барлык сөйләшүләр тыңлана дип язылган иде. КГБ кисәтүе иде бу. Андагылар тыңлый. Тыңласыннар соң. Вилен чит кешегә түгел, полковник Кончуровның кабул итү бүлмәсенә шалтырата лабаса.
Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Асым Канчуровның бүлмәсендә һәр нәрсә әкияттәге алып батыр өчен эшләнгәндәй зур итеп, нык итеп ясалган иде. Ишеккә каршы якта бүлмә хуҗасының баш өстендә арык, кырыс чырайлы, кәҗә сакаллы фуражка һәм френч кигән адәмнең Дзержинскийның сурәте эленеп тора. Саргылт тукымадан тегелгән, гадәти җәйге костюм кигән олы бәдәнле, зур башлы полковник бу мөхиттә ничектер кечерәеп калган кебегрәк күренде. Ни булды? Тияләрме әллә дип каршы алды ул Виленны. Һәм урыныннан кузгалмый гына үзе утырган өстәлгә тар башы белән терәп куелган озын өстәл кырыеннан урын күрсәтте. Вилен бик иркенләп, йомшак урындыкка утырды. Кулындагы кара портфельдән бер бит кәгазь чыгарып, абыйсы алдына шудырды. Бу нәрсә тагын дип, куе сары кашларын җыерды полковник. Профессор Расикаевның үтенеч хаты, диде Вилен серле елмаеп. Ник турыдан-туры үзе минем белән сөйләшми? Син укып кара башта. Язу кыска иде. Полковник аны бер күз салуда укып чыкты. Әмма озак текәлеп карап торды. Дөресен әйткәндә, профессор Расикаевның хаты ошамады аңа. Кычытмаганны кашып йөрисез шунда, диде ул ниһаять. Аннары башын күтәреп, Виленның үзенеке кебек үк зәңгәр, әмма яктырак, үткенрәк күзләренә текәлде. Син уйлап чыгардың мәллә моны? Нәрсәгә ул сиңа? Әнә ресторанга бар да, күзең төшкән кызга аракы белән шампанны кушып чөмерт. 2 рюмкадан тәкатьсез калып, якаңнан эләктереп алыр да эчке бүлмәгә өстери башлар. Вилен мәгънәле елмаеп, яңа препаратның киләчәктә нинди әһәмияткә ия булачагын аңлата башлады. Җенси куәтне арттыра торган даруны табу өстендә дөньяның иң мәртәбәле галимнәре эшли. Әгәр без бөтенесеннән алда шундый препарат ясый алсакмы? Касыйм энесен ярты сүздән аңлады. Әмма бик ышанып китмәде. Безгә кирәге булмаганда төкерәм мин синең фәнеңә, диде ул. Без дигәндә ул разведканы күз алдында тота иде. Киләчәктә синең үзеңә кирәк булса гына инде. Экспериментны да үзең үткәрмәкчеме әллә? Нәтиҗәсен үз күзем белән күрсәм яхшырак инде. Мәйтләр белән эш иткәнең бармы соң әле синең? Адәм баласының жан биргәнен күргәнең дә юктыр әле, бәлки. Ул сиңа ресторандагы шәрә кызларның бот булгаганын күзәтеп утыру түгел. Син нәрсә, абзый? Вилен абыйсына үзләренең ягындагыча абзый дип дәшә иде. Шактый хәлләр үтте инде бу баштан. Егет шукланып, салам төсле чәчләрен сыпырып куйды. 4 ел элек теге 2 пассажир поездына ут кабып янганнан соң, студентларны шунда беренче итеп җибәрделәр бит. Әйе, андый хәл булып алган иде шул. Бер үзәнле урында җир астыннан уза торган торба ярылган да, газ чыгып торган. Көн җилсез булган. Газ шул үзәнлеккә җыелган. Кара каршы 2 поезд килгәндә, электр чыбыгыннан очкын чәчрәп, бөтен дала җәһәннәмгә үрелеп, ут эчендәге вагоннар берсе өстенә берсе менеп беткән иде. Андагы әкәмәт, нечкә күңелле студентлар, айрата кызлар, баштарак хуштан язып, мәйтләр янында үзләре тәгәрәшеп яттылар. Беренче көннәрдә Виленның да күңеле булганып, агарынып каткан чаклары булды. Әмма ул бирешмәскә тырышты. Атна ахырында барысының да нервлары чыныкты. Елау сыктау бетте, тамактан ризык үтә башлады. Әгәр дә син бу минутта каршыңда маңка малай утыра дип уйлыйсың икән, бик нык ялгышасың, абзыкаем, дигәнне аңлата иде егетнең елмаюы. Әйе, онытып җибәргәнмен. Ул тирәдә сез дә чуалган идегез бит әле, диде өлкән Канчуров. Анысы бик яхшы булган. Ир егетне чыныктыру кирәк. Тәнен генә түгел, нервларында. Чыныккан мин, абзый, чыныккан. Полковник көрсенеп башын чайкады.
Шулай да мондый эшкә кулым тартмый минем, диде. Разведкада ул икенче, анда мәҗбүрият куша. Монда сезнең бу экспериментларыгыз безне палач хәленә куя шикелле. Вилен аның бер катлыгыннан көлеп җибәрде. Фән корбаннарсыз булмый шул, абзый. Күптән әйтелгән бит инде бу. Полковникның чырае ачылмады. Әмма ул сүзне озакка сузмыйча, адъютантның чакырып, секретный дигән гриф белән 2 кәгазь язарга кушты. Берсе яңа медик препаратны сынау өчен яшерен рәвештә хатын-кызлар төрмәсеннән бер кандидатураны сайлап алырга. Ул яшь, сәламәт һәм чиста булырга тиеш. Икенчесе Кончуров Вилен Шаяхматовичка төрмәгә пропуск бирергә. Ампулы белән инструкцияне без институттан җибәрербез, диде Вилен. Ул чыгып киткәч кенә полковник нәрсәнедер исенә төшергәндәй маңгаен уып куйды. Кайда булачаксың әле бу? Диде үз алдына. Мәйтне ирләр төрмәсенә ташып йөрмәсләр бит инде. Шунда ук тикшерсеннәр дә. Һәм тагын адъютантын чакырып кертте. Тагын бер кәгазь кирәк булыр, диде ул. Хатын-кызлар төрмәсендәге баш табиб исеменә. Патологоанатомик тикшерүләрне ярты сәгатьтән ясарга һәм сәгать саен анализларны кабатлап торырга. Моның өчен баш табиб үзе җавап бирә, дип кисәт. Совершенно секретно дигән грифлы кәгазьгә басыгыз. Һәм бусын иртәгә җибәрергә. Андагы табибларга озак уйлап торырлык булмасын, диде ул үз-үзенә. Солдатлар кебек, команданы алуга үтәсеннәр. Әйе, армия хезмәтен узмаса да, әҗәлнең кыланмышларын күрергә туры килгәләде Виленга. Дөрес, мондый күренешләрдән тәм таба торган җәллатлар кавымыннан түгел ул үзе. Аңа шул күсе, дуңгыз, эт кебек хайваннарда үткәргән тәҗрибәләрне күзәтүдә бик җиткән. Адәм балаларының ничек җан тәслим кылуына килгәндә исә, ул моңарчы үзе ясаган препаратны сынау турында табиблар язып биргән белешмәләрне уку белән канәгатьләнә иде. Ләкин бу очракта каны кызган, тәкате төкәнгән хатын-кызның кыланмышларын үз күзләре белән күрәсе килде. Чыннан да, аның даруы нинди тәэсир ясый икән. Фәкать шул гына. Тәҗрибә өчен сайлап алынган хатынның, ягъни кандидатураның ниндирәк икәнлеге аны бөтенләй кызыксындырмады. Олымы ул, кечеме, чибәрме, ямьсезме, аның өчен барбыр иде. Төрмәгә килеп эләккән икән, рәтле нәрсә түгелдер. Һәрхәлдә аны үзең белән чагыштырып булмый. 2 аяклы, 2 куллы булса да, бөтенләй башка төрле җан иясе, әйтик, маймыл кебегрәк инде ул. Тәҗрибә өчен лабораторияләрдә асрала торган күселәр, этләр кебек. Ул иртәне Вилен шактый вакытын үзенең эш бүлмәсендә яңа килгән журналларны карап утырды. Галимнәр югары дәрәҗәдәге фән әһелләре өчен чыгарыла торган басмалар иде болар. Әмма аларда да Вилен Кончуровның соңгы ачышлары хакында язарга ярамый иде. Яңа фәнни казанышлар турында укыганда, галимнәрнең сурәтләренә караганда, аның бәгырен көнчелек хисе талады. Кешеләрнең хезмәте күренә, исемнәре бөтен дөньяга таныла. Вилен булдырганның чиреге хәтле дә эш майтара алмаган башка бүтәннәр йолдыз булып калыкканда, аңа җир астында тырмашкан сукыр тычкан булып яшәргәме? Моны уйлаганда, егетнең сулышы кысыла башлый иде. Тагын бераз тикшерүләр үткәреп, препаратны чак кына үзгәртергә кирәк. Аның үтергеч сыйфатын бетереп, җенес әгъзаларына тәэсирен генә калдырырга. Ахыр чиктә иң шәп дарулар иң көчле йылан агуларыннан ясала бит. Бу очракта да нигә шулай итмәскә? Әйе, ул үз эшендә төрле йыланнарның агуларында файдалана һәм бик сирәк очрый торган агулы үсемлекләрне дә. Аларның бәгъзеләрен хәтта Көньяк Америкадан ук китерәләр. Виленның биредә
тимер ишек артында бикләнеп утыруның төп сәбәбе дә шунда. Эш өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган, хөкүмәт разведка өчен бер нәрсәне дә жәлләми. Мондый шартларда бөтен зирәклеген җиксә, белемен арттырып торса, көчен кызганмаса, морадына ирешми калмас ул. Мәгълүм булганча, бүгенге чорда иң зур ачышлар төрле фәннәрнең бер-берсенә тоташкан ноктасында ясала. Шуңа күрә ул фармацевтиканы да, токсикологияны да нык өйрәнде. Хәзер аның бару юлы ачыкланып килә шикелле. Озакламый моннан кыяклау ягын карарга кирәк. Билгесез галим булып каласы килми иде аның. Менә шушындый кәгазьләрдә, ачык буяулар белән басыла торган журналларда исемен балкытасы, шөһрәтле һәм бай буласы килә иде. Ә бу препарат байлыкны күп китерәчәк. Җинси көчсезлекне җиңә торган даруга күп меңнәр мохтаҗ. Һәм бигрәк тә түрәләр, чит илләрнең байлары кирәксенә аны. Аларның дөньясы түгәрәк, хатыннар белән әвәрә килүдән бүтән гаме калмаган. Атаклы миллиардерларның күпмесе әнә картайгач, бөрешеп сөрсе беткәч, дөньяның иң чибәр кызларына өйләнә. Башларыннан сыйпатыр өчен генә түгелдер бит инде. Әгәр аларга теге чибәркәйләр кочагында ләззәт кичерерлек дару бирсәң, шуның өстенә тагын даруның хатыннарга яраклысын да ясап чыгара башласаң, чибәркәйләрнең дәрте кузгалып, тәкатьсезлектән тонган күзләренә карт ирләре яшь күренеп, шашып иркәләнсәләр, ай, нинди шәп булачак иде бу. Җирдә шундый оҗмах тудырган галим өстенә алтын яңгыр явачак иде. Вилен ул даруларга исем дә тауып куйды инде. Вика Инь һәм Вика Ян дип аталачак алар. Беренче өлеше аның үз исем-фамилиясеннән, икенчесе Кытай философиясеннән. Аларда Инь хатын-кыз табигатен, Ян ир-ат табигатен аңлата. Шәп исем булачак бу. Фән өлкәсендә галимнәр арасында узыш ярыш бара, һәм ул бер минутка да туктап тормый. Һәр юнәлештә төрле илләрнең күп галимнәре эзләнә. Яңа ачышны кем алданрак патентлап куйса, шул уңа. Биленгә башкалардан алда өлгерергә кирәк. Дөрес, хәзергә бу илдә мондый казаныш белән мактанып, туш киереп йөреп булмас булуын. Чөнки бездә җинси куәт турында авызны зур ачып сөйләү юк. Гәрчә бик күпләр нәкъ шул яктан зәгыйфләнеп, зур рухи газап чигеп яшәсәләр дә. Андыйлар арасында төрлесе бар. Яшерен заводларда огуланган эшчеләр дисеңме? Атом төш коралын ясауда һәм сынауда катнашкан егетләр дисеңме? Сана бетергесез. Әлегә аларны исәпкә алучы да, хәлләренә керүче дә, дава бирүче дә юк. Әмма мәңге булай булмас. Дөнья үзгәрми тормас. Халыкка иркен сулыш алырга мөмкинлек бирелсә, бу мәсьәлә шундук калкып чыгачак. Вилен уйлап тапкан даруга ихтыяҗ чамасыз булачак. Моңа алдан ук әзер торырга кирәк. Юлыңа беркем дә аркылы төшәрлек булмасын. Вилен шуларны уйлап елмаеп куйды да, ак күлмәгенең затлы каптырмалы, крахмалланган керсез җиң өчен кайтарып, авыр алтын сәгатенә күз салды. Бәй, 12 тулып узган икән бит инде. Сынауны бердә башларга дип сөйләшенгән иде. Аш йөреп тә булмас, тиз генә ашап алырга кирәк. Ул журналларны өстәл тартмасына салып бикләде дә, урыныннан кузгалды. Аннары телефонын алып төрмәгә шалтыратты. Башлый торсыннар анда, мин озакламый килеп җитәм. Коридорда аңа көрәнсу костюм кигән җыйнак гәүдәле 50 яшьләрдәге ир кеше каршы булды. Аяк тавышлары гына ишетелсен, ул кем узганын күрми калмас, бүлмәсеннән атылып чыгар. Исәнмесез, Вилен Шәяхмәтович? Ашханәгә барумы?
Саумысыз, Гөбәйне Насипович, диде Вилян, авызын шалшайтып. Әйе, шунда бару. Ул Насипович урынына Неусыпович дип әйтүдән шак тыелып калды. Чөнки бүлектәгеләр бу адәмне үзара нәкъ менә Неусыпович дип атыйлар. Ягъни күзен һич йоммый, һәммәсен күрә торган уяу кеше дип беләләр иде. Гадәттә соңрак башый торган идегез, диде ул Вилянга арттан тагылып. Аннары барасы җир бар. Вилен тиз генә узып китә алмады. Коридорның аргы башында басып торган сакчы егетнең борынгы заман түрәләре каршында кылангандай кешелекле кыяфәт белән ишек бикләрен ачканын көтеп торырга туры килде. Неусыпович та Вилен артына килеп баскан иде. Берәр фәнни киңәшмәгәме әллә, диде ул ясалма елмаеп. Эксперимент үткәрәбез. Шулаймыни? Бик яхшы, бик яхшы. Уңышлар телибез сезгә. Бездән хәер-фатиха. Кайда инде ул? Төрмәдә, диде Вилен, сарыу кайнаганын сиздермәскә тырышып. Шулаймыни? Нәтиҗәсе кайчан билгеле булыр икән? Анысын бездән дә алданрак сез белерсез инде, дип, Вилен ачык ишектән чыгып шыларга ашыкты. Бу бинада аның эшен иң нык пешергән адәм шушы иде инде. Башкалар кебек үк фәнни хезмәткәр дип аталса да, аның фәнгә бернинди дә катнашы юклыгы, биргә махсус органнар тарафыннан күзәтчелек итәргә куелганы барысына да мәгълүм иде. Ишек янындагы каравылчы берни түгел, аның яныннан узасың да китәсең. Ә менә Неусыповичтан котылу чарасы юк. Ул сине коридорда да сагалый, бүлмәңә кереп, кәгазьләреңә дә борынын тыга һәм ничек сулыш алганыңа кадәр тиешле урынга хәбәр итеп тора. Бер ягы гына яхшы. Шырнадан үзе химиядә дә, фармакологиядә, ягъни дарулар турындагы фәндә дә берни аңламый. Шуңа күрә бүлектәгеләр Неусыповичның кадерен бик беләләр. Аңа каршы әйтмиләр. Алла сакласын. Аны алып урынына берәр белемлерәкне китереп куйсалар, нишләрсең? Ул чакта инде Виленга яшереп кенә үзе теләгән препаратны ясау өчен бернинди мөмкинлек калмаячак. Шуңа күрә Неусыповичка каршы әйтергә һич ярамый иде. Ашхана юлында күрше бүлектә эшләүче Анфис очрады. Аның белән берничә авыз сүз алышмый узып китеп булмады. Кыскасы, барасы җиренә аз гына сыңарды Вилен. Ә төрмәдә барысы да әзер иде. Дөрес, алдагы көнне шактый ыгызыгы кубып, аптырап калулар булды булуын. Полковник Кончуров кул куйган буйракны алгач, баш табиб Сергей Матвеевич Грачев та, Эльза Бруновна да шактый сәерсенделәр. Кәгазьне кат-кат укып, юллар арасындагы яшерен мәгънәне аңларга тырыштылар. Гүяки бу разведчиктан килгән шифрлы язма иде. Яңа медик препаратны сынау өчен дигән сүзләр аңлаешлы иде югыйсә. Әмма нинди икәнлеге дә, кешегә ниндирәк йогынты ясаячагы да, диккатьне нәрсәгә юнәлтергә кирәклеге дә язылмаган иде. Ләкин разведкадан ни кирәк сезгә дип сорап буламыни? Әйтелгәнне үтәргә генә кала. Моңа кадәр органнарның биргә мондый эше төшкәне юк иде югын. Дөрес, өстән караганда гайре табигый нәрсә күренми иде. Яңа даруларны сынау була торган хәл. Алим табиблар аны үзләрендә дә сыный. Шәкерт студентларның да күпләре моңа бик теләп бара. Чөнки аның өчен имтиханда билгене бер балга арттырып куялар. Бер генә кыенлыгы бар. Төрмәдә яшь, сәламәт хатын-кызны табу җиңел түгел. Аннары чиста дигәнне ничек аңларга тагын? Юндырып куярга диюләре генә микән? Ай-хайла, сайланган кандидатураны рәсми кәгазьгә язып тормасалар да, эксперимент алдыннан мунча кертеп, чиста кием кигезәләр бит инде. Мөгаен, бу сүз артында юнган булуына түгел, тирәнрәк мәгънә ятадыр. Гыйфәтле дигәнне аңлатмый микән? Андыйлар исә бу тирәгә бик сирәк ләгә, ләксә дә чиста калып озак утыра алмый.
Шулай итеп, төрмә табибларына шактый баш ватарга туры килде. Тикшерүчеләрдән сораштыра торгач, алар Кадермәтовага килеп юлыктылар. Куелган таләпләргә нәкъ менә ул тулысынча җавап бирә иде. Төнгә каршы отбой булыр алдыннан мәгъбус кызны камерадан чакырып алдылар. Сәламәтлеген сораштылар, кан басымын үлчәделәр, үпкәсен тыңладылар. Хатын-кыз табибы өенә кайтып киткән иде инде. Эльза Бруновна Заһидәне ширма артына алып кереп үзе карады. Табибәнең күпне күрсә дә биршәймәгән күңеле сыкрап куйды. Төрмә зоналарда мондый хатын-кызны ни көткәне билгеле бит инде. Бигрәк тә яшь, чибәр булса, күңелгә янә шик корты үрмәләде. Нәрсәгә кирәк икән мондый кандидатура сайлату? Яңа даруны сынау дигәннәре үзенә бер сылтау гына түгел микән? Әллә берәр азгын начальникның яңа гына пешеп җиткән татлы җиләк белән сыйланасы килгәнме? Яки үзеннән зуррак түрәне сыйлыйса, аларны кем белеп торсын? Элекке елларда КГБ хуҗасы Бериянең ниләр кыланганын хәзер бөтен халыкка фаш иттеләр итүен. Ул йырткыч күзе төшкән яшь кызларны урамнан алып кереп мәсхәрәли торган булган. Хәтта кулга алынып төрмәдә ятканда да шәраб бирегез, кыз китерегез дип кычкырып ятканын сөйлиләр. Атыласын белә торып, үләр алдыннан аңа хәмер белән кыз кирәк булган. Ул чордагы күпләр һәр яктан аннан үрнәк ала иде. Берин атканнан соң койрыкларын кысканнар иде кысуында. Хәзер тагын иркенәеп киттеләр. Элекке гадәтләрен куа башласалар гаҗәпмени? Андылар гигиенаны бик кайгырта. Борынгы заманнарның алпавытлары кебек, беренче төн аларныкы булырга тиеш. Яңа дару сыныйбыз диюләре кызны тикшертү өчен бер сылтау гына түгел микән? Бәлки, препарат дигәннәре авыртуны баса торган дару гап-гади навокаин гынадыр. Табиблар алдында бик күп сораулар туды. Әмма җавап юк иде. Йөрәкләре сыкранса да, телләре бикле калды. Ушканны үтәмичә мөмкин түгел иде. Икенче көнне төш турында Кадермәтованы процедура бүлмәсенә алып кереп киткәч кенә Сергей Матвеевичның кулына тагын бер кәгазь китереп тоттырдылар. Аны алып укыгач, табибның чырае күгәреп чыкты. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Вилен ак Волгасын бакча янындагы мәйданчыкта туктатты. Аңа кирәкле бина бакчаның каршы ягында, әмма аның ишеге төбенә машина куярга рөхсәт ителми. Ул машинадан төште дә ашыгып бакчага керде. Агачлар арасындагы юлдан бер-берсенең итәкләренә тотынып, чыркылдашып сабыйлар бара иде. Якындагы балалар бакчасыннан булса кирәк. Кайын төбендәге өстәл янында картлар домино суга, эскәмияләрдә әбиләр гәпләшеп утыра. Ни ашыкса да, Вилен фонтан янында туктамый китә алмады. Шыбырдап куелган тамчылар арасыннан мәхәббәт алласына таба бармакларын сузды. Ак, сары нарциссларга сокланып карады. Башка бер сәер уй килде. Нинди гаҗәп бу дөнья! Шушынды оҗмах бакчасы каршында нинди шомлы, серле биналар басып тора. Хәтергә, җәһәннәмгә илтә торган юлларга изге ниятләр түшәлгән дигән гыйбарә килде. Оҗмах белән тәмук янәшә. Ике урам аша гына. Караңгы чырайлы сержантка ияреп, авыр шыгырдавык тутыккан тимер ишекләр аша узганда, Вилен үзен чыннан да бөтенләй башка, газаплы урынга килеп эләккәндәй тойды. Менә алар хастаханәләргә генә хас,
күңелне изә торган ис килгән коридорга килеп керделәр. Сержант бер сүз әйтми генә тезелеп киткән ишекләрнең берсен ачты. Вилен эшкә атлады. Каршыда ак җәймәле өстәл янындагы урындыкта яртылаш акка буялган тәрәзә пыялалары аша төшкән кояш яктысында ак күлмәкле кыз утыра иде. Ул карашын тәрәзәгә төбәгән, уң кулының учы белән сул беләген кысып тоткан. Бүлмәдә тагын ак халатлы ике хатын кыз бар иде. Берсе яшерәге, шәфкать туташы иде булса кирәк, поднос тоткан. Анда шприц, мамык кисәге ята. Икенчесе өстәл янында нидер язып утыра иде. Уколны ясаганнар иде инде. Ишек ачылганны күреп, өстәл янындагы хатын турайып басты. Талчыккан чырайлы, бераз калкыбрак торган зур кыңгырт күзле бу апа. Мөгаен табибә иде. Исәнмесез? Мин лабораториядан, диде Вилен, аның сүзсез сорауына җавап биреп. Мин табибә, Эльза Бруновна. 10 минут элек кенә инъекцияны ясадык, диде ул ярым пышылдап. Ак күлмәкле кыз әкрен генә башын борды да салмак хәрәкәт белән торып басты. Виленга ул бик яшь булып күренде. Менә аның чуалган куе кара чәче артка сирпелде. Тулышып торган иреннәр ачылып, энҗе тешләре күренде. Менә ул кирфекләрен тибрәндерергә дә онытып, Виленның йөзенә текәлде. Аның кыңгырт күзләрендә башта гаҗәпләнү, сорау галәмәтләре чагылды. Аннары ычкын булып сөенеч кабынды. Ул кичәйде, ышынуга, талпынуга әверелеп, кызның түгәрәк бит очларын алландырды, ирен читләрендә елмаю балкытты. Шунда бүлмә яктырып киткәндәй, дөнья кинәт үзгәргәндәй булды. Әйтерсең лә бу кыз бала Виленның килгәнен көткән. Бик күптәннән, сагынып, зарыгып, бәгырьләре телгәләнеп көткән ул аны. Ахыр чиктә, тәмам гаҗизләнеп, өмет йолдызы сүнәр чиккә җиткән булган. Менә хәзер күңел күгендә ул йолдыз кинәт өр-яңадан калыккандай, алай гына түгел, күк капысы ачылгандай булды. Ул бөтен барлыгы, җаны тәне белән Виленга омтылды. Бу омтылышта гөл чәчкәсендә булган сафлык, сәдәлек, караңгы төндә еракта балкыган учак чаткыларындагы тарту көче бар иде. Күзләрдән саф җанның, керсез күңелнең яктысы бөркелсә, яшь сәламәт, дәртле тәннән күзгә күренмәс, тыеп булмас дулкыннар ургылды, һәм Виленны баштан аяк серле, әкияти томан белән төреп алгандай итте. Егетнең рухы, җаны, бөтен вөҗүде бу нурларга, бу дулкынга акылдан сорап тормыйча, фикерләү белән исәпләшмичә, нәкъ шундый ук алгысу, ышыну, куаныч белән җавап бирде. Кыз бөтен гәүдәсе белән алга тартылып, кулларын Виленга таба сузды. Ул менә егылыр кебек тоелды. Әмма каушамады, шикләнмәде. Ул егетнең үзен күтәреп аласына ышанган иде. Кайсы адәм заты башка берәүгә шушылай якты, җылы нур бөркеп карый. Кемгә таба ул шундый ышаныч, куаныч белән омтыла? Бәлки, ике бер туган сак белән сок бик озак күрешә алмый газаплангач, түзә алмаслык сагынудан, зар-интизар булып, ак зарлардан, күп күз яшьләре түккәннән соң күрешә алган булсалар, нәкъ менә шулай исәнләшерләр иде. Ана кеше озак еллар читтә йөреп кайткан газиз баласын шушылай каршы ала. Явызлар тарафыннан рәнҗетелгән кыз бала сөекле абыйсын күреп шулай куана. Һәммәсе бар иде бу карашта, бу ымда, һәм тагын шуңа өстәп, Мәҗнүнен күргән Ләйләдәге кайнарлык та кушылган иде аларга. Салават күпре кебек төсләргә бай бу тойгылар Виленның да йөрәгенә килеп тоташты. Һәм анда шундый ук туганлыкны да, гыйшыкны да эченә алган хисләр кузгатты. Бер нинди фәннең дә андый нурларның,
дулкыннарның серенә төшкәне, бер нинди галимнең дә аларның көч-куәтен иң төгәл мыскаллар белән үлчәгәне, иң көчле микроскоплардан күрә алганы юк әле. Аларны туктатырлык, тәэсиренә каршы торырлык киртәләр дә юк бу дөньяда. Вилен биргә ник килгәнен онытты. Ул ни эшләгәнен аңламыйча, кулларын җәйеп алга атлады, кызны күтәреп алды. Һәм шунда ук аның гәүдәсе хәлсезләнгәнен тойды, дымлы күзләренә кара пәрдә шуышканын күрде. Кызны сак хәрәкәт белән дивар буендагы тар ятакка яткыргач, Вилен табибәгә борылды. Укол ясагыз хәзер үк. Нинди укол? Сез нәрсә? Табибме, сарыкмы? Препарат белән бергә аңа каршы дару да бирелә. Нигә? Мондай очракларда хәзер үк без җибәргән ампуланы китерегез. Агарынган табибә ишектән чыгып йөгерде. Кызның карашы тыныклана бара. Тик күз бәбәгенең төбендә бер нокта гына сүнәргә теләми. Ул һаман егеткә төбәлгән иде. Вилен аның башын күкрәгенә кысты. Йомшарган тәненә үз йөрәгенең көчен бирергә теләде. Күпмедер вакыттан соң ишек ачылганы. Табибәнең гаепле тавышы ишетелде. Безгә бер генә ампула китерелгән. Башка берни юк, ди баш врач. Анысы сезгә алдан җибәрелгән иде бит. Мин белмим. Баш врач дип нидер быдырдады, куркудан теле тотлыккан табибә. Шунда ки, андый агулар ясаганда, аның тәэсирен киметә я бөтенләй бетерә торган даруын да ясыйлар. Элегрәк ул дару бераз запас белән җибәрелгән иде. Шуңа күрә бу юлы Вилен бер ампула гына куйды да, аның башын ялкын чорнап алгандай ярсу басты. Мин хәзер әйләнеп киләм. Сез аны исән тотыгыз, диде, әмер биргәндә итеп. Теләсә нинди чарасын күрегез, әмма мин килгәндә исән булсын. Башыгыз белән җавап бирәсез. Кая монда баш врач? Әйдә, күрсәт, диде ул шәфкать туташына. Баш табиб Сергей Матвеевич, урта яшьләрдәге кеше. Ак башлык кигән, халаты өстеннән зәңгәрсу клеенка алъяпкыч булып куйган. Резин перчаткаларын кулына учлап, бүлмәсе буйлап әрле-бирле йөренә иде. Атылып килеп кергән Виленга таба кисәк борылды да туктап калды. Аның күк күзләреннән ургылган нәфрәт пулега тиң эчендә җаны булганны аяктан егарлык иде. Әмма Вилен моны сизмәде. Кабаланып: "Сезме, баш врач?" диде. "Сез кемсең? Кем кертте монда сезне?" "Мин лабораториядан. Кончуров минем фамилиям." "Мин монда баш врач. Сезнең эшегезнең нәтиҗәсен көтеп торам менә", диде ул, ачуын тыярга тырышып. Әзер торырга боердылар. "Алай булгач, нишләпсез һаман монда?" "Кайда булыйм? Моргка ук кереп торыйммыни?" "Шунда илтсеннәр, мин хәзер барып җитәрмен." "Кая илтсеннәр?" "Моргка кая булсын. Бездән тормас, шундук тотынырбыз. Сезгә бит минутында кирәк." Менә монда сорауларны язып җибәргәннәр. Табиб өстәлдән кәгазь бит алып, Виленның битенә китереп терәгәндә әйтте. Үлгәннән соң ярты сәгать үтүгә тикшерүләр башларга, аннан соң ярты сәгать саен анализлар алып торырга. "Безнең буйсынмый хәлебез юк", диде табиб. "Әйдәгез, киттек." "Кая?" "Ярганны карап торасыгыз киләдер бит, шуңа дип килгәнсездер." Виленның томан сарган миендә кинәт якты лампочка кабынгандай булды. Бу кеше теге кызны ярырга әзерләнгән лабаса. "Әйе, разведка хезмәте өчен препаратның йогынтысын шулай тикшерергә кирәк тә." "Икенче ампула кайда?" дип, табиб өстенә килә башлады ул. Сергей Матвеевич урыныннан кузгалмады. Үзеннән шактый калку егетнең йөзенә туры карар өчен башын гына артка чөйде. "Нинди дару? Кайсы ампула? Сез аны безгә китердегезме соң?" "Элек җибәрелгән иде бит, шуны бирегез." "Кая җибәрелгән иде? Безгәме?" "Беләсегез килсә, бу бездә беренче очрак. Беренче, аңладыгызмы? Һәм соңгысы да булыр. Минем белән болай шаярга ярамый. Сезнең монда нинди сынау ясаганыгыз әле генә беленде. Ул минут элек китерделәр миңа моны." Табиб кәгазь битен Виленның борын төбендә селкеде. "Больше не допущу.
«Здесь вам не крысятник!» дип кычкырды ул. «Сезгә нәрсә? Үлемгә хөкем ителгәннәр генә җитмиме әллә? Судсыз нисез үтәргә кем хокук бирде? Төрмә дигәч тә, кешеләр утрамында да, хатын-кызлар!» Виленнең өстенә кайнар су коелгандай булды. Әйе, ул теге даруны күбрәк итеп җибәргән иде. Ләкин ирләр төрмәсенә, ә бу хатын-кызлар төрмәсе. Каршысында профессор Рассикаев кебегрәк берәү яисә полковник Кончуров басып торса, бу абый болай кычкырына алмас иде билгеле. Яшь кешедән ул бик үк курыкмый. Шуңа күрә ачу ярсу хисләрен бәйдән ычкындырган иде. Өстәвенә ул бу егетнең нәрсәдәндер нык каушаганын, нишләргә белми, бәргәләнгәнен сизеп алды. Һәм шунлыктан тагын да ышыныбрак китте. «Доктор, зинһар, чарасын күрегез», диде ялварып Вилен. «Саклагыз аны, саклап калыгыз. Мин хәзер әйләнеп киләм. Хәзер даруын китереп җиткерәм». «Аңламассың сезне», диде табиб, алъяпкычын сала-сала. «Әле генә тиз арада җан бирсен, әле генә тере калсын». Һәм үз алдына сукрана-сукрана ишектән чыгып, йөгерә атлый коридор буйлап китте. «Моннан ары безгә болай гына керә алмаслар. Төбедә төшми калмам», дип сөйләнде ул, ашыгудан тыны кысылып. Вилен исә йөгереп барып ак Волгасына утырды да шәһәргә чапты. Ул кире әйләнеп килгәндә, кызны тәгәрмәчле арбага носилкага күтәреп яткырганнар. Янына кан сала торган аппарат куйганнар иде. Ишек ачылган тавышка Сергей Матвеевич белән Эльза Бруновна дәррәү борылып карадылар. Аларның йөзенә күз салуга Виленнең иңеннән тау төшкәндәй булды. Ул Заһидәнең исән икәнлеген аңлап алды. «Менә», диде учындагы пробирканы сузып, «укол ясагыз тизрәк». Шундук үзе дә сизмичә, шактый тупас хәрәкәт белән табибәне читкәрәк этәреп, Заһидәнең өстенә иелде һәм аның сизелер-сизелмәс сулышы йөрәгенә шатлык, куаныч булып тулганын тойды. Шактый вакыттан соң ул кан салу аппаратының салкын тимер таягын тотып, Заһидә яткан носилка белән коридор буйлап бара иде. Кызны палатага кертеп, ипсез тар караватка күтәреп салдылар. Заһидә кирфекләрен күтәрде. Виленне күрүгә күзләрендә яна ычкыннар кабынды. Иреннәрендә елмаю яктысы чагылды. «Мин синең киләсеңне белдем», дип пышылдады ул. «Мин сине шундый көттем, шундый көттем». Вилен тетрәнгән куллары белән аның чуалган чәчен сыйпады. «Тыныч бул, мин монда. Барысы да узды инде, борчылма». Тәбәнәк карават янындагы җайсыз утыргычта бөгелә төшеп, кызның йөзеннән күзен алмый шактый озак утырды ул. Аның озынча алсу тырнаклы нәфис бармакларын сыйпады. Күзләрендәге нурлы томан аша бераз сәерсенү, сорау галәмәтләре күреп, «Мин Вилен», диде. «Ә син?» «Заһидә мин. Вилен дисеңме?» «Беренче ишетәм». «Миндә генә бит ул исем, шуңадыр. Беләсеңме ул каян алынган?» «Владимир Ильич Лениннан». «Синең яныңда бик зур кеше утыра, белеп тор». Заһидә хәлсезлектән авырайган кирфекләрен төшермәскә тырышып елмайды. «Син юридик факультеттанмы?» «Нишләп алай уйлыйсың? Безнең декан Василь Кабирович бик яхшы кеше бит, әтиебез кебек. Мин уйладым, ул мине ташламас дидем. Юридик факультеттагылар белән киңәшер дә адвокат җибәрер дидем. Сине монда ул җибәргәндер бит». Алар янына Сергей Матвеевич килеп басты. «Авыруга ял итәргә кирәк», диде. «Күп сөйләштермәгез». Табиб читкә киткәч, Вилен Заһидәнең колагына иелеп, назлы гына итеп пышылдады. «Мин сиңа барысында сөйләрмен. Иртәгә. Ә син килерсеңме?» «Мин сине моннан алып чыгарга килдем, Заһидә». Китәр алдыннан Вилен баш табибтан, «Ул бу куркыныч юктыр бит инде», дип сорады. «Ампулада нинди матдә булганын әйтсәгез,
Мин сезгә авыруның хәле ничек буласын әйтермен, диде Сергей Матвеевич тыйнкы гына. Аның элекке ярсуы басылган, бу егетнең ачуын китерергә ярамаганлыгын, йон уңайына сыйпарга кирәклеген ул төшенгән иде инде. Югарыдан килгән кәгазьләргә полковник Кончуров дип имза салынган. Аның улы микән әллә бу? Һәр хәлдә туры муенына, киң канатлы, шиңке борынына караганда арты нык төсле бу егет. Андыйлар белән саграк булырга кирәк дип уйлады табиб. Кайсы шагыйрь әйткән әле? Йөртә безне язмышлар дип. Язмышлар түгел, Кончуровлар йөртә безне. Бу кыз танышыгыз ахрысы дип егетнең йөзенә төбәлде ул. Җавап булмагач, үкенгәндәй, әкрен тавыш белән дәвам итте. Кызганыч, безгә әйтүче булмады. Йөргән кыздыр мөгаен дип нәтиҗә чыгарды Сергей Матвеевич. Ләкин ничек ул бирегә килеп эләккән? Бер аңлашылмаучанлык килеп чыкса, гаепне аның өстенә имәгәйләре дип шикләнә иде табиб. Өстәгеләргә бернинди ышаныч юк. Үзара буталышып яталар шунда. Уйлап карасаң, кем генә таптамаган бу илдә төрмә юлларын. Дәүләт җитәкчесе Калининның, тышкы эшләр министры Молотовның хатыннары, Сталинның үзенең кардәшләре. Ул органнарга ышансаң, бер кулы нәрсә эшләгәнне икенче кулы белми. Эт баш, сыер аяк. Сорауына җавап булмагач, авыруның сәбәбен белмичә дәвалау җиңел түгел дип куйды Сергей Матвеевич төшенке тавыш белән. Этиологиясе ачыкланмаган очракларда да авыруны дәвасыз калдырмыйсыздыр бит, диде аның йомшаклыгын күреп батырайган Вилен. Әлбәттә, әлбәттә, былай караганда хәле начарайырга тиеш түгел шикелле. Төнгелеккә кизү оештырырбыз. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Мортаза сырхауханәгә иртәнге 7дә үк килде. Көн аяз, җәйге җиләс иртә ямьле булса да, егетнең күңел күген көзнең карлы яңгырлы болытлары каплаган кебек иде. Бинаның эченә кереп, регистратура тәрәзәсенә таба сузылган су буе чиратны күргәч, тәмам кәефе кырылды. Я Алла, коммунистлар хакимлеге бетерелгәннән соң тормыш тамырдан үзгәрде диючеләр бар тагын. Сырхауханәгә килеп карасыннар алар. Андагы һәр бүлмәнең ишек төбенә тезелеп утырган кешеләрнең сытык чырайларын күрсеннәр. Синең чиратта минем чират дип төрткәләшкәннәрен, талашканнарын ишетсеннәр. Җитмәсә тагын, Мортазага кирәкле ишегенә уролог дип язылган табиб янына ашкынучыларның күпчелеге пенсионер картлар булып чыкты. Аларны ватан сугышы, аннан соңгы елларда җир тырмашып яшәү, олыгайган көндә совет чиратлары, бер сүз белән әйткәндә, нужа бозып бетергән. Өлкәннәрне яратмау гынах, әмма ни генә дисәң дә, бирегә җыелган картларга карагач, күңелдә җылы хис кабынмый шул. Җитмәсә, килгәне бере сугыш ветераны, яисә тагын берәр төрле льготник булып чыкты. Һәм табибка чиратсыз керергә хокукын белдерде. Аларның үзара зарланышып, ничек чирләү турында сөйләгәннәрен тыңлап озак утырырга туры килде Мортазага. Күбесе бирегә еллар буе йөри. Кайсылары берничә тапкыр операция кичергән икән. Простата, биердәге ташлар, рак. Степан Петрович үлеп киткән бит дигән сүзләр әкрен тавыш белән әйтелсәләр дә, колакны ярып керә иде. Монда эшне бүтәнчәрәк оештырып булмый микән соң дип уйлады Мортаза аптырап. Миндәге кәгазь кисәгенә 9 сәгать 12 минутка дип язылган бит югыйса. Башкаларның да вакыты күрсәтелгән. Шул тәртипне саклап булмый микәнни?
Ахыр чиктә ул, халык артык үсенеп китмәсен өчен, коллык психологиясын саклау өчен махсус шушылай корылгандыр бу дигән нәтиҗә чыгарды. Түрәләр үзләре мондый җиргә килеп йөрми бит. Алар өчен үзенә аерым давалау урыннары бар. Ондагы тәртип бөтенләй башка диләр. Дөрес, ул эшли торган заводның да үз хастаханәсе барын. Чират та күп булмаганда табиблар да ягымлы. Әмма Мортазаның танышлар арасында мондый зар белән чуаласы килми иде. Гәрчә Гиппократ антында авыруларның серен саклармын дигән сүзләр булып, врачлар аңа тугрылык сакларга вәгъдә бирсә дә, алар алдында капчыкны төбеннән тотып селкер алдыннан бик нык уйларга кирәк. Нинди сер булсын ди ул. Синең карточкаңа язылып, ачык киштәгә куелгач, аны кем теләсә шул алып укый ала баса. Һәм гомумән, табибларның күбесе сер тота белми. Шуларны уйлаганнан соң, Мортаза район сырхауханәсенә килде дә инде. Озак утырды ул, түзәргә тырышты. Ахырда сабыр канаты сынды, сикереп торды да чыгып китте. Нишләргә инде хәзер? Әллә син ишеткән, укыганнардан чыгып, үз белдегең белән ныклабрак даваланып караргамы? Соңгы елларда сүз иреге бу өлкәдә дә ачылды бит. Хәтта нәкъ шушы турыда гына махсус гәзит-журналлар чыга. Ниләр генә юк анда. Бөтенесен шул хәтле чишендереп, аты юлы белән язалар ки, медицина дәреслекләрең бер якта торсын. Юл уңайнан Мортаза шундыйларның берсен, Спидинфо дигәнен, бер кочак алып кайтты да рәттән мәкаләләр укый башлады. Күпчелеге күңелгә тия торган, хәтта җирәнү хиссе уята торган булып чыкты. Чөнки табигать бүләк иткән шушы хәзинәнең матурлыгы күңелне сафландыра, кешегә канат куя торган кодрәте юкка чыгып, хайвани канәгатьлек хисе алуга гына кайтып калган иде. Гәрчә хайваннар да үзләренә пар сайлаганда ничек кенә бизәнми, киязләнми дә, кошлар ничек кенә сайрамый. Ә мондагы язмаларда сандугач җырлары да, тавис койрыклары да юк. Булар язганча әйтеп, бәлки, киләчәктә тимердән ясалган җансыз роботлар кушыла торган булыр. Әгәр дә аларны үзләреннән үзләре кеше катнашыннан башка гына үрчи торган итсәләр, шул чүпчәр арасыннан энҗе бөртеге табарга тырышып шактый азаплангач, бер мәкаләдән эшкә яраклы киңәш табылган кебек булды. Америкага акча эшләп кайтырга барган идем дип язган бер урыс кешесе. Шунда бер хатын белән танышып, якынайып киттек. Бер-беребезне ошаттык, өйләнешергә булдык. Анда ЗАГСта язылыр алдыннан никах килешүе төзиләр икән. Мин инде аны рәтләп укып та тормадым. Кулымны куйдым. Яшәп киттек шулай. Ир кеше буларак, гаиләне тәэмин итүне үземнең бурычым санап, элеккедән дә тырышыбрак эшли башладым. Таксида шофер мин. Иртә таңнан төнгә чаклы чабам, эт булып арып кайтам, койрык тагасы гына кала. Ә ул мине караватка өстери. Мин әйтәм, арыдым, бер хәлем дә юк. Бер заман бу миңа, син ди никах килешүен бозасың. Мин сине судка бирәм. Нинди судка? Нәрсә өчен? Ул минем борын төбенә теге килешү кәгазен китереп терәмәсенме? Анда, әгәр дә мәгәр, ир яки хатын үзенең җәмәгатенең җинси теләген үтәүдән баш тартса, бу килешү юкка чыгарыла. Һәм аерылганда гаепле як бөтен милектән мәхрүм ителә дигән пункт бар икән. Бик каты уйга калдым мин шуннан соң. Һәм ныклы бер карарга килдем. Эшне ташладым, өйдә ята башладым. Хатын үз эшенә китә, ә мин өйдә көч җыеп ятам. Гайрәтне арттыру өчен ата-бабадан калган чараларны кулланам. Каймак чүмрәм, петрушка яфрагы чәйним. Хатын ишектән килеп керүгә минем кайнар кочакка эләгә. Баштарак бик ошады бу миңа. Әмма бераздан
майымлаганы сизелә башлады. Тукта инде, юынып алыйм ди. Мин әйтәм, син тирләгән килеш тәмле. Бер иртәне эшенә киткәндә, мин дә моңа иярдем. Машинаны паркның аулак почмагына илтеп туктаттым да, шатлап ябыштым моңа. Ул бәргәләнә, ычкынмакчы була, эшенә соңга калудан курка. Ызгышып талашып көчкә ычкынды. Кич кайтуына мин моның борын төбенә магнитофон кассетасын китереп терәдем. Никах килешүен ничек бозганнарың бөтенесе монда язылган. Күзен акайтып карады да чыгып китте бу. Иртәгесен адвокаты шалтырата. Эшне зурга җибәрмәгез инде дип ялына. Хатыныгызның суд юлларында йөреп, мир алдында рисвай буласы килми. Күпме акча бирсә, сез тавышсыз тынсыз гына аерылырга риза булырсыз икән. Кыскасы, хәзер мин буйдак, кесәдә $180,000 акча. Өйләнсәм дә, киләсесендә үзебезнең урыс кызына гына өйләнәм. Америка хатыннары фәлән җирмәдә кирәк түгел. Мортаза көрсенеп гәзитне читкә алып куйды. Каймакның файдасы турында ишеткәне бар иде инде. Менә петрушка. Шуннан соң ул бер атна чамасы каймак белән петрушканы күпләп ашап торды. Аллага шөкер, аның ише яфракларның мул һәм арзан чагы иде. Әмма яхшыга үзгәреш сизелмәде. Күрәсең, табибка бармый чара юк иде. Бу юлы чиратта утырасын алдан белеп, кулына берничә гәзит тотып барды ул. Һәм тирә-ягында сөйләшкәннәрне колагына элмәскә тырышты. Һәр нәрсәнең ахыры була диләр. Иртән килеп утырган Мортазага ниһаять сәгать 1 тулганда табиб янына керү насыйп булды. Пенсия яшьләрендәге абый аны өстәл янына чакырды. Фамилиягыз диде абый. Аның сәламенә белән генә җавап биреп. Асанин дип кабатлады. Һәм өстәлдәге кәгазь иеменнән берсен тартып алды. Анда Мортазаның исем-фамилиясе, туган елы, адресы язылган иде. Тыңлыйм сезне, диде табиб талчыккан тавыш белән. Нәрсә борчый, сөйләгез. Мортаза янәшә өстәл артында бик тырышып нидер язып утыручы, ак башлык астыннан алтын бөдрәләре күренеп торган яшь кызга борчылып карап алды. Ул махсус ир табибны сайлаган иде. Ләкин монда шәфкать туташы да буласын исәпкә алмаган икән. Әмма кире чыгып китеп тә булмый. Ул кызга ишеттермәскә тырышып, тавышын әкренәйтеп, берничә сүз белән үзенең зарын әйтеп бирде. Җөмләсенең ахырында тавышы төшенкеләнгәнен тойды. Кәгазьгә нидер тырмаштырып утырган табиб ягыннан битарафлыкның салкын җиле өрә кебек. Ян өстәл янындагы кызыка исә бөтен эшен онытып, зәңгәр күзләрен зур ачып, шаккатып аңа текәлгән иде. Мортаза үзен аның күзләре белән күргәндәй булды. Башкаларның зарлары биердәге ташлар, шешләр, авыр шикләр белән чагыштырганда, аның зары көлке булып тоелу гаҗәпмени. Әмма табибның йөзе җитди калды. Ул башын күтәреп, Мортазаның йөзенә текәлде. Егетнең чиста итеп кырылган булуга карамастан, нык каралып торган ияген, борын астын, калку муен тирен, зәңгәр футболкасының ачык йөзүеннән күренеп торган кара төкләрен, киң җилкәләрен, кыска җиңеннән күпереп чыккан тыгыз мускулларын күздән кичерде. Тавышының бәрхеттә йомшак куе аһәңен тотып алды. Аның каршында чын иреге тутырганын күреп, башын чайкап куйды. Аннары тагын иелеп яза башлады. Бер-бер артлы сораулар бирде. Бала чакта нәрсәләр белән авырдыгыз? Буйдакмы, әллә өйрәнгән идегезме инде? Әти-әниегезнең ничә баласы бар? Бергә яшиләрме? Нәсел ырыуыгызда шушындыйрак кимчелектән зарланган кеше юкмы? Аннары иң сискәндергәне, җенси тормыш белән кайчаннан бирле яши башладыгыз? Венерик авырулар кичергәнегез булмадымы? Ниһаять, ширма артына узарга кушты. Шәфкать туташына Вассерман реакциясына направление языгыз диде.
Анысының спидка анализ икәнен Мортаза белә иде инде. Табиб янында булу кунакка бару түгел, рәхәт дип әйтә алмыйсың. Мондыйларында исә бигрәк тә читен. Ширма артында шактый авыр тоелган хәлләрдән соң тагын өстәл янына утыргач, табиб: «Минемчә, сездә ул бу куркыныч нәрсә булырга тиеш түгел», диде. «Бер атнадан анализлар әзер булыр. Аннары бәлки сезгә психологлар белән эш итәргә туры килер». Мортазаның сискәнеп киткәнен күреп, тынычландырырга ашыкты. «Мин психиатр димим, психолог дим. Бездә күпләр аларның аермасын аңламый. Әнә көнбатышта һәркемнең үз психологы бар. Хәзер бездә дә андый белгечләр ишәйде. Андыйлар гына ярдәм итә алмаса, сексологларга мөрәҗәгать итәргә була. Хәзер эшләр җиңел», дип, беренче тапкыр көлемсерәп куйды ул. «Акчаң гына булсын. Алар үз дәрәҗәләрен яхшы беләләр. Даруларның да төрлесен тәкъдим итәләр». Аның бу көлемсерәвендә үзенә бер җиңеләю сизелә иде. Күрәсең, ул Мортазаның зарын әллә ни җиттигә санамады, бәлки сәламәт кеше ансыз да яши ала дип уйлагандыр. Мортаза үрелеп язуга карады. Табиб «Функциональное нарушение, этиология не выяснена» дип язды да, зур итеп сорау галәмәте ясап куйды. «Неясная этиология». Бу сүзләр Мортазаның теленнән ихтыярсыздан ычкынды. Эльза Бруновна сүзләре иде бу. Каян хәтергә килде дә тел очыннан өзелеп төште соң әле. Табиб башын күтәреп аңа гаҗәпләнеп карады. «Сез аннан курыкмагыз», диде. «Тикшерүләрдән соң сәбәбе ачыкланыр да әле бәлки». Әмма тавышында шикләнү чагылгандай тоелды. Табиб бер дару да бирмәде, ничек дәваланып булганын әйтмәде. Анализлар тапшырга дип берничә кәгазь кисәгә тоттырды да, шуның белән эшен төгәлләде. Урамга чыкканда Мортазаның күңеле ифрат төшенке иде. Ул ким кеше, гарип кеше. Кимлеге бер күрүдә күзгә ташланып тормаса да, хәле аксак-туксак, кулсызлардан да аянычрак. Чөнки аның кимлеге кешеләрдә кызгану хисе түгел, бөтенләй башка тойгылар уята. Егет кешегә чын ир булмау гарлек, көлке. Ләкин нилектән? Сәбәбе нәрсәдә? Эльза Бруновнаның зур түгәрәк коңгырт күзләрендәге борчылу яны хәтердә яңарды. Мортаза йөгереп барып троллейбуска утырды. Көн үзәге булуга карамастан, халык күп җыелган иде. Бу сәгатьләрдә троллейбуслар сирәк йөри шул. Арада яшь кызлар да бар. Лекциядән чыккан студентлар булса кирәк. Итәкләре кыска, кофта астыннан киндекләре күренеп тора. Кыбырсыклар, дәртлеләр, тәннәре кояш эссесеннән генә түгел, эшләрендәге яшьлек учагының кызуыннан да эсселәнгән. Мортаза шулар арасына кереп уралды. Гадәттәгечә арткы мәйданчыкта тыгызлык хасил булды. Кызларның берсе җайлап басырга тырышып, Мортазага ныгыш кылып боргаланды. Егет сагайды. Аның тәне бу ымсындыргыч көчкә җавап бирергә тиеш иде. Табигать ана кушканча. Әмма Мортазаның күңеле кузгалса да, тәне җавапсыз калды. Кая барамсың әле мин? Троллейбус аны шәһәр үзәгенә таба, Илүсә эшләгән бина тарафына алып бара иде. Анда сәгать 1-дән 2-гә кадәр төшке ял вакыты. Бик сагынган чакларында Мортаза шушы вакытта барып, аны күреп кайта иде. Үзе дә аңышмастан, бүген дә шул гадәтен кумакчы икән. Ләкин аның моңа хокукы юк. Илүсәнең вакытын алып, анда ниндидер өметләр уятып йөрергә бернинди хакы юк аның. Ник утырды соң әле ул бу троллейбуска? Автобуска утырырга кирәк бит аңа. Яңа шәһәргә барырга, тикшерүче Сидоровны эзләп табарга, һәм аннан чын дөресен әйттерергә. Нишләткәннәр аның әнисен? Аңа кадаган агуның ниндилеген белергә, табибларның неясная этиология дигән нәтиҗәсен үзгәрттерергә кирәк. Мортаза
халыкны төрткәләп, чыгу ягына таба узды. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Ишек ачылуга, Мортаза хуҗаның үзеннән алда күзлеген күрде. Калын пыялалар кара спорт костюмы кигән чандыр гәүдәле картның күзләрен зурайтып күрсәтә. Аның җыерчыклы арык чырайына үзенә бер эчкерсез, ихлас кыяфәт бирә иде. Бабай ишеккә аркылы басып Мортазага текәлде. Аның бөтен торышыннан тагын нинди яман хәбәр китерде икән инде бу кеше дигәндәй сагаю сизелде. Ни хәл итәсең? Картайган саен безнең иләрдә сөенеч-куанычлар сирәк кунакка үрелә. Ә менә кайгы-хәсрәт дигәннәре эзен суытып тормый шул. Исәнмесез, диде Мортаза. Сидоров Антон Никитичны күреп сөйләшә аламмы мин? Исәнме? Мин ул Антон Никитич. Ә син кем? Мортаза җавап биреп өлгермәде. Фатир эченнән нечкә, хәлсез тавыш ишетелде. Антоша, кем бар анда? Ник кермисез? Безгә түгел, күршеләрне сорыйлар, диде карт, эчке якка карап. Шактый ук кычкыра төшеп. Аннары Мортазага таба борылды да: "Карчык авырып ята минем", диде. "Әйт йомышыңны". Минем йомыш аяк өсте генә сөйләшә торган түгел иде шул. Игә чакыр идем дә, карчык борчылыр. Авыру кешене беләсез. Әйдәк залайса, урамга чыгып сөйләшик. Хәзер әйтим дә. Баскыч мәйданчыгында көтеп торган арада Мортаза каршылыклы хисләр кичерде. Тикшерүчене ул төксе, каты чырайлы итеп күз алдына китергән иде. Гәрчә Эльзебруновны мактап телгә алган булса да. Бу карт исә дөньяның бер бичара мәхлугы төсле иде. Андыйларны урысларда Божий одуванчик диләр. Ул ярым ачык калган тимер ишекне күздән кичерде. Арзанрагын сайлаганнар, ямсызын, бизәксезен. Күгәргән калын калайга йозакны куйганда да нечкәләп тормаганнар. Ничек туры килсә, шулай ябыштырганнар. Җөйләре ямсыз бүлтәеп тора. Ник буяп куймаска инде шуны? Төрмә ишекләре дә шундый була торгандыр, дип уйлады Мортаза. Подъездның тузанга каткан тәрәзәләре бу охшашлыкны тагын да көчәйтә иде. Карт үзе дә мәхбүсне хәтерләткән кебек тоелды. Аның да арада иң кыерсытылганын, теге анекдоттагы кебек, иртәгә сине тотып асабыз дисәләр, бауны үзем белән алып килимме дип сорый торганын. Шушы да тикшерүче була алды микәнни? Башкаларның язмышын хәл кылып утырды микәнни? Кемне ничек сорау алырга, нинди гаеп тагарга, кайсы статьялар буенча җавапка тартырга һәм нинди җәза бирүне таләп итәргә? Озак елларга төрмәгә утыртыргамы, сөргенгә озатыргамы, әллә бөтенләй юк итәргәме? Ничек алай мөмкин? Мәхбүсләр арасында моннан күпкә көчлерәк, чая, үткен, тазарак егетләр булгандыр ләбаса. Табигатьнең дә, җәмгыятьнең дә закончылыгы буенча өскә көчлеләр, уңганнар күтәрелергә тиеш. Ә бу бәндә ничек башкаларның баш өстенә менеп баса алган? Кире әйләнеп чыкканда, бабайның чырае тагын да караңгыланып киткәндәй күренде. Мөгаен аның кулы аша узган кешеләрнең язмышын сорашып килүчеләр моңарчы да булгандыр. Рәхмәт әйтмәгәннәрдер, күрәсең. Ул тимер ишекне иң башы белән этеп, шыгырдатып бикләде дә: "Әйдәгез", диде. Һәм тамырлары каралып, бүртеп чыккан кулларын баскыч култыксасыннан шудыртып, аска таба атлады. Адым сайын аның тезләре сыгылып-сыгылып китә иде. Урамда җылы, якты. Тик бу икәүнең күңеленә кереп уялаган шомлы караңгылык дөнья ямен күләгәләгән иде.
Тикшерүче карт каен агачы төбендәге яңгырдан күгәргән тар агач эскәмиягә барып утырды да, кулы белән янына шапылдатып суккалады. Кир алайса, әйтәсе сүзеңне утырып сөйлә. Мортаза аның янына утырып алгарак иелде. Фикерен тупларга тырышты. 69 елда сез Кадермәтованың эшен тикшергәнсез. Бәлки, хәтерлисездер. Заһидә Кадермәтова, студент кыз. Сен аның кемесең? Улы? Сиңа минем хакта кем әйтте дип сорады карт. Кончуровны. Полковник үзе әйтмәс. Димәк, Вилен. Сезнең адресны миңа Эльза Бруновна бирде. Ул мәни. Кара әле. Нишләп монда килеп йөрисең син? Тиешле органнарга барырга кирәк. Гаепләнүчләрнең туганнарына делаларны укыталар бит хәзер. Булдым, алдым, укыдым. Анда аңлашылмаган нәрсәләр күп. Карт ярдәм эзләгәндәй як-ягына каранып алды. Нәрсәсе аңлашылмый икән? Минем бер кайчанда законны да, инструкцияләрне дә бозганым булмады. Мортаза бу адәмгә күңел ачкычы табарга кирәклеген аңлады. Югыйсә берничек тә ачыктан-ачык сөйләшү булмаячак иде. Хәтерлисез микән? Минем әнием, Кадермәтова, тикшерү барган вакытта кинәт кенә авырып киткән дип башлады ул, тавышына айрата йомшаклык бирергә тырышып. Анысын Эльза Бруновна миннән яхшырак белә бит инде, диде карт, сынын турайтып. Ул әйтмәдеме ни соң? Хикмәт шунда, әнигә ниндидер укол кадаганнар. Шул уколдан соң әни чак үлми калган. Сез анда булгансыздыр бит, хәтерлисезме? Хәтерлим, диде карт, кырт кисеп. Бик яхшы хәтерлим. Кадермәтова үзе истә. Хастаханәдә ниләр булганын миңа нечкәләп әйтеп тормадылар шул. Сез тикшерүче буларак, аңа нинди укол ясаганнары белән кызыксынмый калмагансыздыр бит. Әгәр ул кинәт чирләп киткән икән, миңа игътибар итеп, сәбәбен ачыкларга тиеш булгансыздыр. Аны миңа кем докладывать итеп торсын? Өстән табибларга фәрман җибәрелгән, алар шуны үтәгән. Делода нишләптер бу хәлләр турында берни дә язылмаган. Нәрсәсен язасың аның? Табиблар миңа бер документ та бирмәде. Соңыннан беренче көн узгач, үзем белешмә соратып алдым. Сәламәт дип язып бирделәр. Анысы урынындадыр бит. Анысы бар. Ләкин сездән рөхсәт алмыйча, ниндидер экспериментлар үткәрә ала идемени алар? Таптылар бер гаепләнә, диде карт, каршыдагы йортның тәрәзәләренә карап. Козел отпущения ясадылар миннән тәмам. Укол кадаган өчен дә мин гаепле, утыртып куйган өчен дә, сөргенгә озаткан өчен дә. Карт пыялы аша зур булып күренгән моңлы, рәнҗешле күзләре белән Мортазага текәлде. Күгәренгән юка иреннәре читендә ак күбек бәреп чыкты. Бөтен гаепне бер кеше өстенә ию җиңел ул. Минем бурында үзең булсаң, нишләр идең икән? Анда бигә тәшләнеп булмый иде. Кикрикләрне тиз шиндерәләр иде безнең заманда. Мортазаның ачы елмайганын күреп, ул янә кызып китте. Әгәр дә син мине куркак дип уйлыйсың икән, бик нык ялгышасың. Фронтны узган кеше мин, ут эченә кергән солдат. Аның тавышында горурлык яңгырады. Ватан сугышында катнаштыгызмыни дип сорады Мортаза, гаҗәпләнеп һәм ничектер йомшарып киткән тавыш белән. Аның уенча, КГБ үзенең кадрларын ут эченә илтеп тыгарга тиеш түгел иде кебек. Японнарга каршы сугышларда катнашырга туры килде безгә, диде сагышланып Сидоров. Янган тауларын кичтек, Гоби чүлләрен гиздек. Японнарның ут яңгыры астында атакага ташландык. Яраланган да булды. Башка тиде. Күзгә зыяны калды менә. Ул чакта мин синнән яшь идем әле. 18 тулуга алып киттеләр. Бер кемнең дә мине куркак дигәне булмады. Ул уңгара гавышып, чалбар кесәсеннән Беломор пачкасы тартып чыгарды.
калтыранган бармаклары белән папирос тартып алды. Аның ак очын учына бәргеләде дә, юка иреннәре арасына кыстырып, озак кына кесәләрен актарды. Мортаза зажигалкасын чыгарып, шырт итеп нәни ялкын теле чыгарды да, аның папиросына ут элдерде. Бабай тирән итеп суырды, башын күтәреп, кайын ябалдашына таба куе төтен өрде. «Мә, кабыз берне син дә» дип пачканы сузды. «Мин ташлап йөри идем шул әле. Йөргән кызың тәмәке исен яратмыймыни?» Каян белгән дигән уй чагылып узды Мортазаның башында. «Кеше кушканга түгел, үзем ихтыярны сынап карарга булдым» диде аннары. Бу тайпылыш ике арадагы киеренкелекне киметеп җибәргәндәй итте. Карт та йомшарган кебек булды. «Мин сезне аңлыйм» диде, бераз уйланып торгач. «Яшь чакта үзем дә сезнең кебек идем. Һәммәсе бик ачык, күз алдында ярылып ята иде. Әнә фронт сызыгы, аның артында дошман, бу ягында үзебезнекеләр. Ә менә тыныч тормышта барысы бергә буталган булып чыкты». Ул тавышланып суырды. Папирос очы янган йөрәгенең ялкыныннан кызып кызарган кебек тоелды. Сугыштан соң 6 ел хезмәт итәргә туры килде. Кайткач, юридик факультетка укырга кердем дип дәвам итте ул, әллә үкенеп, әллә яшьлеген сагынып. Монда каян кем атачаган белеп булмый. Шуңа күрә жан кысыла, рух сына иде. Бу сүзләр Сидоровның авызыннан куе төтенгә уралып чыкты. Җил Мортазага таба исә иде. Төтеннең ачы сасысы тынга бәрде. «Нишләп алай?» диде Мортаза. «Сталин заманнары узган, шәхес культы фаш ителгән иде бит инде. Гадел хөкем итәргә кем комачаулады сезгә?» «Әйе, шәхес культы фаш ителгән, Сталинны, Берияны хурлап, күп сүзләр сөйләнгән. Ләкин системасы калган. Система шул ук иде, аңлыйсыңмы? Аңа берничек тә каршы торып булмый. Аннан гаделлек таләп итү, карцерның бетон стенасын маңгаең белән ватарга маташу кебек ул. Һәм сез, системага хезмәт итеп, минем әни кебек бер гаепсез кешеләрне җәзага тарту белән шөгыльләндегезме? Ниндидер бер шымчының сүзенә карап?» «Шымчыдамыни эш?» Карт төпчеген тапталган көлсу туфракка ташлап, аягы белән баскалап куйды. Шунда гына Мортаза аның ишүәге кигән килеш чыкканын күреп алды. «Әниңә охшагансың син» диде карт, аңа карамый гына. «Төсең дә шул, холкың да. Ул да шулай, күкрәген калкан итеп, дөреслеккә юл ярып бармакчы иде. Системага каршы тормакчы. Бер катлы сабый». Мортаза утырган урыныннан сикереп торды. «Һәм сез, бөтенесен белә торып, аңлый торып аны, ә син андый чиракта нишләр идең? Әллә андыйларны иреккә чыгарып җибәрер идем димәкчеңме?» Мортаза дәшмәде. Зиһененең бер почмагында ул бу картның көчсезлеген, системаның, бәлки кемнеңдер кулында корал гына булганлыгын аңлый, шуңа күрә артык кызып ачулана да алмый иде. «Әгәр беләсең килсә, аның миңа эләгүе бәхетенә булды әле», диде Сидоров. «Кызгандым мин аны. Мин кылган хәтле яхшылыкларны аңа һич кем кылмагандыр әле. Аның хакына дип, үз өстемә үзем бүре китергән чакларым булды. Соңрак мине эштән кыскартканда, Кадерматовны да искә алдылар. Картайган көнебездә, әнә, хаста карчык белән икебез көчкә жан асрар көнгә калдык. Хәер, алары синең өчен мөһим түгел, билгеле. 5 елга сөргөнгә җибәрерлек ни гаебе бар иде соң аның? Тартай теленнән табар дигәннәр. Гел дөреслекне генә такылдап йөрергә ярыйм әллә? Каян килгән ул? Гомер иткән хатыныңа да әйтергә ярамаган нәрсәләр була. Өйләнгән булсаң, үзең дә чамалый башлагансыңдыр инде. Ни исемле дидең әле?» «Мортаза мин». Карт башын түбән иде. «Әйе, әйттем мин аңа, әйттем.
Ул миңа ышанмады. Эзлим диде, табам диде. Аннан башка яши алмыйм диде. Яшиде шул әле. Синең чама булгандыр. Сез кем турында сөйлисез? Юк, былай гына дип, хатирәләреннән арынырга тырышкандай башын чайкап куйды ул. Анысы миңа кагылмый иде. Анысы бүтәннәрнең йөрәге иде. Мин белергә телим, һәм моңа хакым бар дип саныйм. Әниеңнең йөрәк серенме? Үзеннән сора. Ләкин минем әним күптәннән вафат бит. Гафу ит, кайгыңны уртаклашам дип мыгырданды карт. Теге укол турында син Кончуровны табарга тырыш. Вилен Кончуровны. Адвокатнымы? Адвокат? Кончуровмы адвокат? Кем иде соң ул? Химик. Бәлки фармацевтика галимедер. Һәр хәлдә фәнни тикшеренү институтыннан иде ул. Шуннан сорашып карагыз. Сез аның адресын я телефонын бирә алмыйсызмы? Сидоров Мортазага гаҗәпсенеп карады. Молодой человек, диде. Бала булып кылану килешми сиңа. Күптән мыек чыккан. Кончуров кебек кешеләр алар дәүләт сире булып санала. Аның безгә фамилиясен әйтүдә, телефонын бирүдә үзе бер җинаяткә тиң иде. Мин аларны шул чакта ук онытырга тырыштым. Дәүләт серләренең андыйлары хәзергәчә ачылмагандыр әле. Юктыр. Аннары кинәт сискәнеп китте. Вакыт күпме икән? Сәгатемне алмый чыккан идем. 3 тулып 15 минут, диде, сул беләген күтәреп Мортаза. Карчыкка укол ясар вакыт узып киткән бит, диде карт. Һәм саубулашты да, ашыгып, ишеккә таба китте. Мортазаның сырыйсы сүзләре тагын бар иде. Әмма бу карттан сөйләгәненнән артыгын алып булмаячагын аңлады ул. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Тикшерүче Мортазадан атаң кем, фамилияң Кончуров түгелме дип сорамады. Чөнки ул Эльза Бруновнадан күбрәкне белә иде. Ләкин һәммәсендә әйтеп бетереп буламыни, һәм кирәк микән? Кадәрмәтова белән Кончуровның гыйшкы йөрәк эше тикшерүчегә кагылмый иде. Тагын шунысы да бар. Һәр кем үзенең яшьлек мәхәббәте хакында балаларының белүен теләр идеме? Бигрәк тә балалар бөтенләй башка кешедән туган булса. Шулай да тышкы яктан караганда бер-берсенә бөтенләй охшамаган булсалар да, һәм төрле заманнарда яшәсәләр дә, Вилен белән Мортаза арасында ниндидер уртаклык бар иде. Яшьлеккә хас ашкыну, дөреслекне белергә омтылыш, һәм аны төбенә кадәр ачып була дигән бер катлы ышаныч. Үз вакытында тикшерүче белән Вилен арасында да шактый кискен сөйләшү булган иде. Минем сезгә делоны күрсәтергә хакым юк, диде ул чакта Сидоров. Өстәгеләргә мөрәҗәгать итегез. Менә аннан кушсалар, рәхим итегез. Алар тикшерүче бүлмәсендә өстәл артында кара-каршы утыралар иде. Әгәр беләсегез килсә, мин дәүләт серләренең моннан күпкә зурракларын белә торган кеше. Сезнең мондагы ише генә түгел. Шулай диде дә Вилен, иелеп, өстәлдә яткан папканы үзенә таба тартты. Папка кырыйларына ябыштырылган ботинка баулары җилпенеп куйды. Тикшерүче сискәнеп кулын сузган иде. 2 каты бармаклары белән аның беләген кысты. Мин монда ниләр язылганын белергә тиеш. Бәлки сез безнең эшчәнлегебезгә кагылышлы мәгълүматларны теркәп барасыздыр. Тик икебез арасында калырлык булса гына, беркемгә әйтмәсәгез генә, дип быдырдады тикшерүче. Әйтмәм, Кадәрмәтова, дип укыды Вилен. Студентка, 2нче курста. Гайбе нәрсәдә соң аның? Егет күп китап укыган кешеләргә хас булганча, кәгазь битләрен салмак кына ачып япкан арада, үзенә кирәкне ләктерә барды.
Так, бабасының гаепсезгә утыртылганын сөйләп йөриймеш. Бабаңны кызгану җинаять мәллә? Тагын нәрсә? Кырым татарларын яклап шигырь язган. Шагыйрә дәмени әле ул. Кырым татарларын үз ватаннарына кайтаруны максат итеп куйган төркем оештыручы. Көчле. Тагын бер җыелышта группадашын яклап чыккан. Тәүфыйк исемле икән. Йөргән егетем әллә? Вилен башын күтәреп, бездәй күзләре белән тикшерүченең күзлегенә төбәлде. Егетемени? Кем? Вилен бармагы белән папкага төртте. Менә бу Тәүфыйк дигәне. Килеп йөрим әллә? Анысы безнең эшкә кагылмый. Кыз гыйффәтле. Безгә шунысын гына белергә кушылды. Тәне гыйффәтле. Күңел ягы ничегрәк булды икән дип, тынычланыбрак, үз алдына сөйләнеп, тагын папкага иелде Вилен. Бәлки алар арасында күз зинасы булгандыр. Тикшерүченең керфеге дә селкенмәде. Чырае җитди калды. Анысы безгә кагылмый. Уголовный кодекста күз зинасы дигән статья юк, диде ул салкын гына. Башкасы сезгә кагыламы? Бабасын кызганган, группадашын яклаган, Кырым татарлары турында шигырь язган. Аларны хөкүмәт үзе аклаган бит инде. Әллә сез белми калдыгызмы? Виленның мыскыллы сорауыннан Сидоровның чырае тагын да караңгыланып китте. Күзлек пыялалары ныграк ялтырый башлады. Менә сез нәрсәләр белән мәшгуль икән монда. Шушы Вилен папканың беренче бите астындагы имзага күз салып алды. Токтагулов дигән адәм буларны үзе уйлап чыгаргандыр әле. Әллә берәр шымчы чакканмы? Агентлар белән эш итү минем вазифама керми, диде Сидоров. Бу юлы инде кәттә егетнең наданлыгына басым ясагандай итеп. Алар белән аерым служба эшли. Кем инде ул аерым служба? Менә мондагы Токтагуловмы? Каян килгән андый фамилия? Сез бит кайнар интернационалистлар. Барча милләтләрне бер казанга салып былгатып, уртак совет халкы пешереп чыгарырга тырышасыз. Бәлки хикмәт башкададыр. Токтагулов кебекләрнең биредә кызганыр кешесе юктыр. Нәсел ыруы Урта Азиядадыр бит. Шушыларның сүзенә карап, сез бер гаепсез кешене үлемгә хөкем иттегезме? Кемне хөкем иткән? Тикшерү бар, аңлыйсызмы? Монда суд түгел, мин дә судья түгел, тикшерүче. Алайса ничек соң бу Кадәрмәтова безнең белән? Вилен бераз сүз эзләп торды да, очрашты дип тәмамлады. Тикшерүченең күзләре пыяланы тишеп чыгардай булып акайды. Ул торып басты да, беләсезме нәрсә, диде. Без шулай килешик. Мондагы сүзләрне сез әйтмәдегез, мин ишетмәдем. Әгәр дә инде Кадәрмәтова сезгә бик тә кызганыч икән, ул чакта барыгыз, өстәгеләр белән сөйләшегез. Полковник Кончуровтан сорасагыз, һәммәсен аңлатып бирер. КГБ тәгәрмәче янында шактый талкынып шомартылган булса да, абзыйның тешләре бөтенләй үк кыелып бетмәгән икән әле. Астыртын гына ләктереп алды. Өстән безгә нинди кагаз килгәнен беләсезме сез, дип дәвам итте ул. Кемне сорадылар бездән? Яшь, сәламәт, гыйффәтле кыз бала кирәк, диделәр. Анысын да мин сайлап алмадым. Мин фәкать шундый кандидатура барлыгын гына әйттем. Бу очракта сез мине берничек тә гаепли алмыйсыз. Вилен тикшерүче белән араларны бозуның үз файдасына түгеллеген аңлап алды. Алай да эштәге ачуны, дөресрәге ачынуны тиз генә басып булмый. Астан язганны хуплап, өстән кушканны үтәп утырыр өчен генә утыртылган мәлдәсез монда, дип мыгырдады ул. Әмма тавышы йомшарганнан йомшарды. Дөреслекне ачыкларга тиешсез. Һәм делоны ябып, бауларын бәйләде дә портфеленә салырга омтылды. Сидоров урыннан сикереп торып, аның беләгенә ябышты. Сез нәрсә? Мин моны үзем белән алам. Ничек аласыз? Кем рөхсәте белән? Мин инде былай да нарушениягә бардым. Аны сезгә күрсәтергә берничек тә тиеш түгел идем. Тайны следствие. Мин аны полковникка күрсәтәм. Кирәк булса, полковник үзе соратып алыр, язма рәвештә.
Тикшерүченең карга тәпиләренә охшаган бармаклары Деланы Виленның ак, чиста, хушбуй исе аңкып торган кулларыннан тартып алды. Егет сугышырга ярамаганын аңлап, чигенергә тиеш тапты. «Авырга алмагыз, зинһар, Антон Никитич», – диде. «Миңа болар аңлашылмый. Ифрат сәер тоела. Монда язылганнар кешене төрмәгә тыгу өчен нигез була алмый бит. Юридик яктан караганда, буш күкәй кабыгына да тормыйлар. Фәкать шул гына». Тикшерүче кесәсеннән зур, карасу кул яулыгын чыгарып, күзлек пыялаларын сөрткәләде. Бәхәснең болай тамамлануына ул канәгать, әмма дулкынлануы басылмаган иде әле. «Сезнең эшнең дә, безнең эшнең дә үзенчәлекләре күп инде», – диде ул. «Читтән караганда, миңа да сезнең гамәлләр үтә сәер тоела. Аңлашылмый. Гәрчә без бер системага хезмәт итсәк тә». Вилен сүзне кире элекке агымына кайтарырга ашыкты. «Сез ничек уйлыйсыз? Кадермәтовны чыгару озакка сузылмастыр шәт?» Антон Никитич аңа кистереп карап куйды. «Андый эшләр төкерек салдым, сикереп чык дип кенә башкарылмый шул, энекәш». Аннары егетнең йөзенә бәреп чыккан ризасызлык галәмәтләрен күреп, тынычландырырга ашыкты. «Барысы да сездән тора», – диде. «Әгәр абыегыз, полковник Кончуров безнең начальниклар белән уртак тел тапса, шундук бөтен документлар әзерләп бирелер. Минем тарафтан бер нинди тоткарлык булмаячак. Шәп булыр иде ул. Минем өстәндә авыр йөк төшәр иде», – дип өстәп куйды аннары. Ул да кызгана иде Заһидәне. Һәм бу уртак хис әле генә булып узган әйткәләшүнең ачысын бетерде. Алар дустана диярлек кул бирешеп сау буллаштылар. Виленның кичерешләре тавышына ук чыккан иде булса кирәк. Телефон аша бер авыз сүз әйтүгә абзасы «Ни булды тагын?» дип борчылып сорады. Егет шактый буталды. Полковник башта аны аңламый торды. «Тикшерүчене алыштырырга кушасыңмы әллә?» – диде аннары гаҗәпләнеп. «Синең ни эшең бар анда? Кайсысы булса да барбер түгелмени? Монда бер гаепсез кешене тәҗрибәгә җибәргәннәр. Соңыннан әйтерсең», – диде полковник. Аның тавышы кинәт салкынайып китте. «Телефоннан сөйләшә торган сүз түгел бу. Алайса мин хәзер киләм. Әник, син нәрсә? Аның итәгенә ябышып йөри торган маңка малаймы әллә? Үзеңә кирәкне үзең хәл итәргә өйрән. Күптән вакыт». Һәм полковник гасабиланып трубканы ташлады. Вилен эшеннән иртәрәк китте. Волгасын гадәтләнгән урында калдырып, бакчага керде. Фонтан янындагы буш эскәмиягә барып утырды. Абзасы эшли торган бинаның ишеге моннан яхшы күренә иде. Фонтанның кеше борчуларында гаме юк. Ул һаман дәртләнеп югарыга бөркелүендә иде. Вак тамчылар рәшә хасил иткән. Анда шаян салават күпере хасил булган. Аның уртасыннан мәхәббәт алласы Амур үзенең алтын су угын сузган. «Ах, наян малай, тидердең шул инде син угыңны егетнең йөрәгенә. Яраның ачысын да, татлысын да салдың. Ни эшләргә инде хәзер аңа? Җан сөйгәнен таш капчыктан ничек юлып алырга?» Вилен карашын аскарак, көмеш тамчыларга кыйнап утырган ак һәм алтын су нарциссларга төбәде дә: «Бу гөлләр сулганчы мин аны коткарырга тиеш», – дип үз-үзенә вәгъдә бирде. «Иң беренче итеп шушы фонтан янына алып килермен мин аны. Шушы эскәмиядә янәшә утырып торырбыз». Әллә ни кыен эш булырга тиеш түгел иде бу. Абзасы аның гозерен бу юлы да аяк астына салмас. Әнә ул имән ишектән чыгып килә. Түбәнәеп барган кояш яктысында әкияти баһадир кебек тоела ул. Киң җилкәләре иркен күксел пинжәгенә сыеп бетмәгән кебек. Төймәләре ычкындырылган, керсез ак күлмәге аша калкандай күкрәге калкып тора. Кыска итеп алынган сары чәчле зур башы нык, таза муенга утыртылган. Ул чаттан килеп чыккан кара Волганың якынайганын көтеп тукталып калды. Вилен йөгерә атлый бакча сукмагы аша аңа таба китте. «Исәнме, абзый? Тагын бер кат.
Мин сине көтә идем. Полковник күн портфелен машинасының артқы утыргычына ыргытты да, энесен читкәрәк әйдәде. Сөйләшкәнне шоферы ишетеп торуын теләмәде мөгаен. Тыңлыйм, диде ул, каядыр читкә карап. Башка чакта энесен күрүгә ярату катыш көлемсерәү белән яктыртыла торган киң, шома чырае бүген кырысыйды аның. Һәм Виленны тыңлаган саен, йөзендәге канәгатьсезлек галәмәтләре артканнан арта гына барды. Ниһаять, егет тынып калгач, ул чалбар кесәсеннән аппак зур кул яулыгын алып, гасабиланып маңгаен сөрткәләде. «Ни җитмисең?» дип сорады аннары. «Тегесен былай әйт, монысын тегеләй» дип, төрмә контингентын ары-бире куып йөртергә мине кем дип белдең син? Анда дуңгыз абзары түгел, ә мин көтүче түгел. Һәр эштә тәртип булырга тиеш. Гайбе дәлилләнмәгән, расланмаган кешене үтерергә китерү тәртипме? Нәкъ шундыйны бирегез дип, кем заявка җибәрде соң әле безгә? Профессорың белән син үзең түгелмени?» Полковник машинасына таба талпынды. «Сәламәт булсын, чиста булсын. Еллар буе төрмәдә яткан хатыннар арасыннан андыйны табып кара син. Уйларга кирәк иде башта». Ул машинасы янына барып җиткәндә, шоферы ишеген ачып куйган иде инде. Полковник иелгән җиреннән кире турайды да, «Моннан ары ул тирәдә эзең булмасын» диде. «Бүген үк шалтыратып куям, кертмәсеннәр». Машинаның ишеге шартлап ябылды. Тәгәрмәчләре хәрәкәткә килде. Вилен ишек тоткасына ябышты. «Абзый, гафу ит», диде, ачык тәрәзәгә иелеп. «Кызып кителде. Мин барысын да аңладым. Сиңа бер генә үтенеч, бер кайда шалтыратма. Бер кемгә бер сүз дә әйтмә. Моны мин үзем ярып чыгарга тиеш». «Әллә кайчан шулай кирәк иде», диде, ачылып полковник. «Егет бул. Югыйса бит син мине шактый уңайсыз хәлгә куясың. Бер-беребез өстеннән йөрү килешми безгә. Кончуровларның сүзе бер булырга тиеш. Нәсел ыруның 100 аклыгын сакларга өйрән». Һәм машинадан үрелеп, Виленның җилкәсенә шап-шап каккалап куйды. Юлда басып калган Виленга кара Волга белән бергә ниндидер бер аяусыз, дәһшәтле көч ерагаеп барган кебек тоелды. Әйе, шушы минутта Заһидә белән күрешү мөмкинлегеннән чак кына бөтенләй мәхрүм калмады бит. Әле дә ярый аңлап алды. Әлдә ярый абзасының уен бырып куйды. Икенче көнне ул тагын институттан иртә чыгып китте. Соңгы вакытта гомумән күңеле эшкә ятмый иде аның. Машинасы белән шәһәр уртасына килде дә, рәттән кибетләр тезелеп киткән урамга юнәлде. Моңа кадәр аның бер тапкыр да хатын-кыз киемнәре дигән кибетнең бусагасын атлап кергәне юк иде. Хәзер менә элгечләрдәге күлмәкләрне актаргалап карый башлагач, аларның күрексезлегенә, төсләренең ямьсез алалыгына хәйран калды. Буларны соң кемнәр кия икән? Нинди егетләр аларны җан сөйгән ярларына бүләк итеп бирә икән? Һәр кайсы үзенә аерым кыяфәтле адәм балаларын тагын да матуррак, күреклерәк итү өчен түгел, хәтәннәрен каплар өчен генә эшләп чыгарылган иде булар. Ә бәлки һәммәсендә көтүдәге сарыклар кебек бер иш итеп күрсәтү өчен махсус шулай тегәләрдер. Заһидә кебекләргә мондыйны кигерү җинаять дип уйлады кәйфе кырылган Вилен. Аның алсу төсле күлмәк аласы килә иде. Килешле тегелгәнен. Мәскәүдә туган тумача бар. Алар товарның менә дигәнен, чит илдән кайтарылганын табып бирә ала инде. Әмма телләре дә үткен шул. Кемгә, ник дип теңкәгә тиячәкләр. Кая үзең алып кил, кигезеп карамыйча булмый дип бәйләнәчәкләр. Бер нишләр хәл юк. Заһидә янына буш кул белән барып булмый. Тексе чырайлы сатучы хатын белән киңәшкәннән соң, элгештәге күлмәкләрдән берсен, акларагын, иплерәген сайлады Вилен. Шуңа өстәп, Красный Москва исемле ислемай да алырга булды. Арада шунысы иң затлысы да, кыйбатлысы да иде. Аннары азык-төлек кибетенә сугылып, печенье, прәннек алды да, машинасына утырып,
бакча артындагы таныш бинага юнәлде. Ишектән кергәч, сакта торучы сержантка: «Тикшерүче Сидоровка шалтырат, лабораториядан килделәр» дип әйт, диде. Сержант ул кушканны үтәде, телефонын куйгач: «Бераз көтегез, ул хәзер үзе төшә», диде. Хәлбуки Виленның алдан кисәтми-нитми килүе Антон Никитичны шактый четерекле хәлгә куйды. Эш сәгатьләре бетеп килә, киңәшер кеше дә юк, ә ул икеләнә иде. Тикшерү астындагы мәхбүсләрне иректәгеләр белән очраштыру бик сирәк һәм тикшерү өчен зарур булганда гына эшләнә, һәм аның катгый үз тәртибе бар. Ә бу җилкенчәк егетнең киләп сарып йөрүен ничек аңлатырга? Кайсы яктан карасаң да кирәге юк иде аның монда. Алай да озын коридор буйлап узып, баскычтан төшкән арада уйлангач, таякны кинәт бүгәргә үк ярамас дигән фикергә килде Сидоров. Канчуровларның арасына керү, тегермән ташлар арасына кысылу белән бер дип сөйлиләр. Шуңа күрә ул Виленга ачык йөз белән сәлам бирде, үзе белән алып кереп китте. «Сезнең эшләр төгәлләнмәдеме соң әле?» дип сорады ул. «Фәнни тикшеренү эшләренең күпме көч, вакыт таләп иткәнен үзегез чамалыйсыздыр», дип җавап бирде Вилен. Тикшеренү дигәне бар бит аның. Антон Никитич бу дәлилгә каршы сүз тапмады. Өстәлендәге телефон трубкасын күтәреп, 863-нче мәхбүсне китерергә кушты. Бусаганы атлап керүгә Заһидәнең йөзе алланып чыкты. Дөрес, ул Виленга таба кулларын сузып, ашкынып атламады, тыелды. Бусага янында басып калды. Әмма күзләреннән, ирен читләреннән, бөтен йөзеннән нәкъ беренче тапкыр очрашкандагы кебек куаныч, бәхет, җылы наз бөркелде. Һәм нәкъ шул минуттагыча Виленны да татлы томан урап алгандай булды. Ул кызга каршы атлады. «Исәнме, Заһидә?» «Исәнме, Вилен? Килмәссең дип курыккан идем. Әйттем ич мин сиңа». Тикшерүче аларның әле берсенә, әле икенчесенә сәерсенеп карады да: «Безнең табибларның берәрсен чакырыйм мәллә?» дип сорады. «Киңәшергә кирәкмиме?» диюе. «Безнең тикшеренүләрдә алар ярдәм итә алмый», диде Вилен. «Миннән берәр ярдәм кирәк түгелдер бит. Берәүне күреп киләсе бар иде». Сидоров үзенә турыдан-туры кагылышы булмаган хәлләрдән читтәрәк булырга тырыша иде. «Белмәгәннең беләгә авыртмый. Борчылмагыз, барып килегез», диде Вилен. «Мин монда бераз вакыт булам әле». Тикшерүче ишекне сак кына ябып чыгып та китте. Шулай итеп, Вилен белән Заһидә беренче мәртәбә икәүдән-икәү калдылар. Зур сумкадагы әйберләрне өстәлгә бушаткач, Заһидәнең сөенүенә чик чама булмады. «Борыл тәрәзәгә, карамый тор», дип шаярып, әмма катгый итеп әмер бирде ул. Күлмәк киңрәк булып чыкты. «Менә болай иткәч ярый ул», дип Заһидә иске күлмәгенең билбавы белән билен буып куйды. Аны иң нык куандырганы Ислемай булды. «Ой, бигрәк затлысын алгансың». Һәм тышына алтын белән Мәскәү Кремле ясалган шакмаклы шешәнең пыяла бөкесен ачып, бармакларын чылатты да колак артларына, муенына сөрткәләде. «Синең үзеңнән килгән хушис бар хушбуйлардан татлы», дип пышылдады Вилен, аны сак кына кочагына алып. Сагынышып, зарыгышып күрешкән гашыйклар ниләр сөйләшә? Моны Ләйлә белән Мәҗнүннән, Таһир белән Зөһрәдән дә матуррак итеп әйтеп булмастыр. Нинди шигъри, хисси, затлы һәм мәгънәле сүзләр белән иркәли алар бер-берсен. Моны китаптан укыганда безнең дә йөрәкләр җилкенә, күзләргә яшь тула. «Ах, нигә соң мин җанга якын ярыма шушындый матур сүзләр әйтә алмадым икән?» дип уфтанабыз без көрсенеп. Тик аның шунысы бар: гашыйкларның ничек аңлашканын үз колагы белән ишеткән кеше юк. Бу хакта безгә бөек шагыйрьләр бәян итә. Алар исә адәм балаларының тел очыннан өзелгән сүзләреннән бигрәк күңел тибрәнешләрен тотып ала. Шуларны кәгазьгә төшерә, шигырь итеп,
җыр итеп. Мин исә бу кыйссамны җыр итеп түгел, чәчмә юллар белән язам. Шуңа күрә Заһидә белән Виленның ничек аңлашканнарын кабатларга алынмыйм. Гашыклар мине былай да аңлар. Салкын җаннарны җылытырлык сүзләр таба алуыма исә шикләнәм. Мин фәкать кайбер сүзләрнең мәгънәсен генә аңлатып китә алам. Син минем өчен Җәбраил фәрештә булдың, диде Заһидә. Әни сөйли торган иде. Мин ышанып җитмидем, әкият дип кабул итә идем. Бар икән ул Җәбраил. Син икәнсең ул. Һәм хисләре тулып ташудан аның җуяр дәрәҗәгә җитеп, Виленның кулларын учына алды да иреннәренә китерде. Нишлисең син? Егетләрнең кулын үбәләрмени дип, аны кочагына алды егет. Кызның муеныннан исле май исенә кушылып, үзенә бер сафлык, сәдәлек, фәкать сабыйларда гына була торган һәм шул сабыйны сөйгән кешеләрнең генә борыны тоя торган хуш ис аңкый иде. Вилен бу татлы исне ләззәтле шәраб урынына эчте. Ләкин дөньяның иң кыйммәтле, иң затлы шәрабы да бу татлы ис белән чагыша алмас иде. Чөнки күпмедер эчкәннән соң алар ачы тоела башлый, гайрәтне чигерә. Ә менә сөйгән кешеңнең күзгә күренмәс, нурлы дулкыннарга уралган хуш исе беркайчан да үзгәрми, күңелгә тими, аңа уралып, мәңге-мәңге яшәп була. Тик бераздан башын күтәреп карагач, Вилен бу бүлмәнең котсызлыгын, ямсезлеген, диварларга сеңгән һәм шулардан Заһидәнең аклы күлмәгенә, чәч бөдрәләренең очларына сылана башлаган башка бер исне, уйларны кыса, күңелне җәберли торган мөхитне тойды. Син мине үзең белән алып чыкмыйсыңмы дип, бала-чага бер катыллыгы белән аның йөзенә текәлде Заһидә. Вилен аның карашына түзә алмыйча башын иде. Алып чыгам әлбәттә. Ләкин бүген үк булмый. Монда бит үзең беләсең, төрле инстанцияләрне үтәргә кирәк. Тик син түз, бирешмә. Минем 2 зачетым бирелми калды бит әле. Бер атнадан имтиханнар башлана. Син миңа дәреслекләр алып кил әле, яме? Сабый, бер катлы җан, нинди зачет, нинди имтихан. Үлемнән чак калганыңа сөен дип уйлады Вилен, аны күкрәгенә кысып. Хәер, ярый әле син белмисең. Ул агуның нинди икәнен дә, минем кемлегемне дә. Син аны уйлама, диде ул. Имтиханнарны сиңа соңыннан аерым тапшырырга рөхсәт итәрләр, ныклап әзерләнгәч. Кайчан телисең шул вакытта. Икең бер булып кочаклашып утырганда, 2 йөрәк бергә типкәндә, борчулар тарала, һәммәсе дә җиңел генә хәл кылыныр кебек иде. Вилен полковник абзасының караңгы чырайын, каты сүзләрен генә түгел, үзенең кайда икәнлеген дә онытты. Заһидәнең тетрәнгән иреннәренә бирегеп, дөньядагы иң татлы, иң исерткеч шәрабны эчте дә эчте, һич кенә дә аерыла алмады. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Тикшерүче Сидоров коридорда әрле-бирле борсаланып йөри. Берәрсенең бүлмәсенә кереп утырып булмый, нишләп болай бушка вакыт уздырып йөргәнеңне аңлатырга туры киләчәк. Хәлне исә һич кемгә белдерергә ярамый иде. Коридордан кеше сирәк уза, аяк тавышлар ишетелүгә, Сидоров тиз-тиз атлап, аңа каршы китә һәм исәнме-саумы, хәлләр ничек дип, бик ашыккан кыяфәт белән китеп бара. Аннары тагын бер почмакка посып уйга кала иде. Яшь Кончуровның нинди эксперимент белән шөгыльләнгәне аңлашыла башлаган иде инде аңа.
Тикшерүченең үз кабинетыннан бу рәвешле очрашулар урыны ясаганын өстәгеләр белсәме, ярыйла полковник Кончуров якласа. Әнәсенең төрмә кошы белән вәш икәнен полковник белә микәнсең әле? Ниндидер яшерен препарат белән агуланган кыз белән тагын. Ай-хайла. Сидоров 100-нче мәртәбә генә түгелдер, сәгатенә күз салды. 1 сәгать узган иде инде. Ни заргып күрешкән булсалар да, бу вакыт эчендә теләгән сүзеңне сөйләп бетерергә була. Шулай да алар, мөгаен, бүлмәдән үзләре чыкмастыр. Ул ботинкалары белән каты-каты басып, коридор буйлап узды һәм тамагын нык кырып ишекне ачты. Егет белән кыз бер-берсеннән читләштеләр. Заһидә кызыл чәчкәле ак күлмәк кигән, бүлмәгә бурынга бөтенләй ят булган. Бию кичәләрендә иң затлы кызлардан гына аңкый торган хуш ис таралган иде. Сезгә бирелгән вакыт узды, диде Антон Никитич ягымлы, әмма шул ук вакытта катгый итеп. Хушлашырга туры килер. Ул күтәрелеп карады һәм шундук эшнең бик тирәнгә киткәнен аңлады. Аның алдында чыннан да гашыйклар басып тора иде. Күз карашларыннан түгелгән уртак нур, бит очларында уйнаган алсу яктылык, тәннәренең бер-берсенә тартылып та, чит кеше алдында оялудан гына читләшеп торуы, тагын әйтеп бетереп булмый торган, әмма хуш искә уралып, бүлмәдәге бөтен мөхитне үзгәрткән сихри дулкыннар манараслы иде. Тикшерүченең гомер уртасына җитеп, күпне күреп муртайган җаны кинәт йомшап китте. Яраланган тән тамырларыннан күптән инде тыелмаган җылы дулкын узды. Надзиратель хатын килеп, Заһидәне алып чыгып киткәннән соң, тикшерүче моннан соң болай очраштыра алмаячагын әйтергә дип авызын ачкан иде. Виленга күтәрелеп карагач, алдан әзерләнгән сүзләре тамак төбенә тиелеп калды. Егетнең моңарчы тимердәй салкын булып тоелган зәңгәр күзләрендә сөю бәхетенең нуры балкый һәм аерылу газабының ялкыннары яна иде. Әйе, бу егет гашыйк иде. Һәм аның өчен мәхәббәтеннән мөһимрәк һәм сөйгәне белән кавышу теләгеннән дә көчлерәк бер ни юк иде. Зиһенен йөрәк хисләре томалаган адәм акыл тавышын ишетәмени? Сидоров үзендә бу егетнең юлына аркылы басарлык көч юклыгын аңлады. Дөресен генә әйткәндә, теләге дә юк иде аның. Әгәр кулыннан килә торган булса, ул бу мәгъшукларны бүген үк никахлаштырып, кавыштырып куяр иде дә, типтереп туйларында бир иде. Һәм бик бәхетле булыр иде. Әмма дә ләкин ул Заһидәне ничек кенә теләсә дә иреккә чыгарып җибәрә алмый иде шул. Гашыйклар белән бу рәвешле бәйле булу үзе тагын хәтәр хәл иде. Сөю ялкынында икәү дөрләп янганда, алардан ургылган ялкын телләре бүтәннәрне дә ялмап ала кайчак. Сидоров шундый ялкынның иссесен тойгандай булды. Нишләргә? Положение буенча Сидоров үз начальнигыннан узып, Кончуровка мөрәҗәгать итәргә тиеш түгел. Шик-шөбһәләре турында тикшерү идарәсе җитәкчесенә язып бирергә тиеш иде ул. Ләкин бит мәсьәлә бик тә четерекле иде. Кончуровларның начар донын таратуга сәбәпче булып, полковникның бара торган юлына палас җәясе урынга таш ыргытучы булып күренүең ихтимал. Аркылысын буен 7 кат кына түгел, 70 кат үлчәгәннән соң, ахыр чиктә барбыр да дөрес кисәчәгенә иманы бик үк камил булмаса да, Антон Никитич полковник белән элемтәгә керергә булды. Икенче көнне иртән ул Кончуровның кабул итү бүлмәсенә шалтыратып, адъютанттан полковник белән тоташтыруын үтенде. Нинди мәсьәлә дип сорады адъютант командир тавышы белән. Шәхси мәсьәлә, диде Антон Никитич. Аннары тавышын әкренәйтеп, серле итеп, полковникның племяннигы Вилен Кончуровка кагылышлы дип өстәде. Ул Виленның полковникка бер туган түгел,
туганнан туган энекәш икәнен белешкән иде инде. Кайберәүләр мондый кардәшлекне чыбык очы, тал башы дип санасалар да, татарларның мишәр дип аталган кавемендә бу һич тә алай түгел икән. Алар яһүдләр кебек бер-берсен җан тырмашып күтәрешәләр дип сөйләде белгән кешеләр. Касыймның да милләте татар була торып, шундый югары күтәрелүе үзенең уңганлыгыннан гына түгел, бәлки кавеменең күмәкләшеп артыннан этүеннән дә иде булса кирәк. Полковник тикшерүчене шундук үзенә чакырды. Чыннан да, аның өчен туганнар мәнфәгатен кайгырту күп нәрсәдән мөһимрәк иде булса кирәк. Касыйм Канчуров эшнең бу кадәр үк тирәнгә киткәнен белми иде әле. Тикшерүче Сидоровны тыңлаганда, баштарак аның зәңгәр күзле кырыс чыраенда ышанмау, сабырсызлык галәмәтләре ярылып ята иде. Ләкин Антон Никитичның калын күзлек пыялалары аша сабыйларча ихласлык белән мөлдерәгән күзләренә текәлебрәк карагач һәм энекәше белән соңгы сөйләшүне исенә төшергәч, уйлана калды ул. Тикшерүчене бер сүз әйтми тыңлады да: «Сүзегез беттеме?» дип сорады. «Тогда можете идти. Китәргә рөхсәт». «Миңа нишләргә соң инде хәзер?» дип аптырап урыныннан купты Антон Никитич. «Үзегезгә тапшырылган бурычны үтәүне дәвам итегез», диде полковник. Аның күзләреннән боз салкыны бәргәндәй булды. Сидоров тәмам шым булып чыгып китте. Хәлбуки Касыйм үзе дә шактый ук аптырашта калган иде. Аның өчен башка сыймаслык хәл иде бу. Акылын җуяр дәрәҗәдә гашыйк булыр яше узган бит инде Виленның. Аннары чибәр кызлар күргән саен мәлҗирәп төшә торганнардан түгел, нак буынлы, салкын акыллы ир-егет ул лабаса. Полковник тәгаен генә белми, кызыксынганы да юк, әмма күзе бар, күреп тора. Егет инде күптән ир булды. Хәзер инде кирәк чакта берәр гүзәлне кышу аның өчен ресторанда балык улдыгы сорап алу белән бер булырга тиеш. Аллага шөкер, моңа бөтен мөмкинлекләре бар. Акчасы да, чибәрлеге дә җитәрлек. Ә ул гашыйк булган имеш. Кемгә диген? Төрмә асасысына гарык булган мәхбүскә. Аның да кытышкыч агу белән огыланганына. Иблис затыннан яратылгандыр бу хатын-кыз дигәннәре билләһи дип уйлады ул. Хәтта төрмәгә ябып та кытылып булмый шулардан. Менә дигән асыл егетләрнең башларын шулар ашый бит каһәр суккыры. Өрлектәй ирләрне йыгып сала торган агуга да бирешми үзләре. Атом бомбасы шартлагач, бөтен җан иясе һәлак булганда да күселәр исән кала икән. Хатын-кыз кавымыда шул күселәр белән бер балчыктан әүләнде микән әллә? Ни генә булмасын, полковник Канчуровның турыдан-туры ябылу урыннарына күрсәтмә биреп утырасы килмейде. Моңа вәкаләте дә юк иде аның. Институт галимнәрен төрмәгә кертүне сорап, профессор Растекаев мөрәҗәгать иткән иде бит. Буйлуда аның аркылы эш йөртү җайлырак булыр дигән фикергә килде ул. Ул адъютантына телефон аша профессор белән тоташтырырга боерды. Растекаев белән гадәттән тыш йомшак, ягымлы сөйләште, исәнлек саулыгын сорашты. Аннары: «Сезнең белән киңәшәсе бар иде, Федор Кузьмич», диде. «Вакыт табып килеп чыга алмассыз микән?» Растекаев кырык эшен кырык якка ташлап дигәндәй шундук йөгереп килеп җитте әлбәттә. Күзлек астыннан җырчыклы чырайының яртысы гына күренеп торган, бер якка бөкрәеп килгән бу картның дөньядагы иң куркыныч агулар ясау белән мәшгуль булуын әйтсәң, адәм ышанмас иде. Әйе, адәм баласының эчендә ни барын белеп булмый дип уйлады Касыйм. Андагы сер сандыгы бер генә түгел, һәм ачкычлары да бик ерак яшерелгән. Профессор сүзне Виленны мактаудан, аның ерак китәчәгенә, зур галим булып үсеп җитәчәгенә һич шиксез ышануыннан башлады. 40 ел эшләү дәврендә минем андый 3 кенә шәкертем булды, диде ул.
Шулай итеп, полковникка җай эзләргә дә туры килмәде. Сүз күзеннән үзе соңгы экспериментка барып тоташты. Безне нәкъ шул мәсьәлә кызыксындыра иде, Федор Кузьмич, диде полковник. Бу юнәлештә тикшеренүләрне тагын күпме дәвам итәргә уйлыйсыз? Профессор сорауга кыска гына җавап бирәсе урында тулы бер лекция укырга кереште. Фән бик катлаулы өлкә бит ул. Кайда нинди ачыш ясаласын белеп булмый. Әйтегәнә Архимед юынырга дип лаканга кергәч, суның ташып төгелүенә игътибар иткән. Ньютон башына алма килеп төшкәч, җирнең тарту көчен белгән. Монда да кайда нинди ачыш ятканын полковник аны бүлми чыдый алмады. Бүгенге көндә хатын-кызлар төрмәсендә андый күзәтүләр алып бару сезнең быелгы эш планыгызга кертелгән идеме соң дип, мәсьәләне кабыргасы белән куйды ул. Һәм бу эш нәкъ менә аспирант Кончуровка йөкләтелгәнме? Профессор сирәк чәч белән өртелгән сөякчел башын иеп, сул җилкәсен сикертеп җавап бирде. Юк, диде. Ләкин сез миңа турысын гына әйтегез, Федор Кузьмич. Әйтәм бит, яшьләргә дә юл бирми булмый. Аларның теләген һаман аяк астына салып таптый торган булсак, димәк, минем аңлавымча, бу эш план буенча түгел, аерым бер фәнни хезмәткәрнең теләге буенча гына башкарыла. Шулай килеп чыга бит, Федор Кузьмич. Касыйм әлбәттә бу матаукны үз инекәше башлаганын бик яхшы хәтерли. Әмма моны профессор авызыннан әйттерәсе килә иде. Рассекаевның исә уй-фикере бөтенләй башка юнәлештә агыла иде. Аның тонык күзләре хәтта күзлек аркылы да йылтырап куйды. Үз дәрәҗәсен бик белә иде. Каршында фәннең Ф хәрефен дә аңламаган солдафон утырганын аңлый иде ул. Профессорның эшендә хәрбиләрне, гәрчә алар разведка эшләре белән шөгыльләнсәләр дә, надан санап, яшерен кимсетү ята иде. Химиядә ни аңлыйсың алар? Шуңа күрә мәктәп баласына аңлаткандай, сабырлык белән янә сөйләргә кереште. Без эшли торган өлкә, ул бит фәннең алдынгы сызыгында. Гәрчә бүгенге көн өчен бик мөһим, ифрат кирәкле проблемаларны чишү белән шөгыльләнсәк тә, аның киләчәктә нинди нәтиҗәләргә китерүен белеп бетереп булмый. Минем аңлавымча, әгәр дә кеше сез ясаган агудан сәгатендә егылып җан бирмәсә дә, киләчәктә барбер аның тәэсиреннән котыла алмаячак, барбер сәламәтлеккә тиенмәячәк, шулаймы дип хәрбиләрчә ачык итеп сорады полковник. Профессор борынын җыерып куйды. Бу сорау аңа артык тупас тоелды булса кирәк. Шәрәләндереп әйткәндә, шулайрак шул, диде ул. Нәрсәгә аны киендереп торырга? Монда мәсьәлә киресенчә абачык булырга тиеш. Андый проблемалар озаклап, дистә еллар буе күп кешеләрне тикшерүне, күзәтүне таләп итә. Әнә бит, атом бомбасын беренче тапкыр сынаганда, шортлау булу белән шул урынга солдатларны куып керткәннәр. Аларның көчле нурланышка дучар булып, бераздан һәлак буласын белмәгәннәр ул чакта. Газапланып һәлак буласын. Һәм аннары моның аяныч йогынтысы аларның балаларына күчәсендә белмәгәннәр. Кончуров сискәнеп китте. Нәрсә? Балаларына дисезме? Нәсел тамырын корытамы? Сез ясаган препаратмы? Профессор җирчыклы кулларын җәйгәндә итте. Кем белә нәрсә буласын? Күзәтүләрнең нәтиҗәсе әйтер, нәрсәне күзәтергә. Безнең нәселдә сынау үткәрсеннәрме әллә? Юк, соңгысын әйтмәде Касыйм. Тел очында туктатып калды. Әмма бу уй мине ярып узды. Ул урыныннан кузгалып, тәрәзә янына барып басты. Зиһенен чуалып киткәнен әңгәмәдәшенә сиздерәсе килмиде. Шул препарат мәле ул побочный эффект бирә торган, дип сорады ул борылмый гына. Әйе, нәкъ шул. Алайса ул хатынның нилектән шулай кылануы аңлашыла, шулай бит? Полковник кинәт борылды да, каты-каты басып, профессорга таба атлады. Федор Кузьмич хәтта куркып китте.
сугудан сокланырга теләгәндәй, муенын җыерып, башын эчкә тартты. Ул препаратның сезнең хезмәткәрләргә дә эләккән булуы мөмкин бит, диде күзләре агарган полковник, аңа таба иелеп. Ничек? Андый хәлнең булуы һич мөмкин түгел. Саклану чаралары бездә бик каты куелган. Аннары Вилен Шәяхмәтович тәҗрибәле кеше, фәннәр кандидаты. Ә нишләп соң? Полковник сүзен әйтеп бетермәде. Кулын гына селкеде дә урынына барып утырды. Ул үзен кулга алган иде инде. Мин сездән шуны үтенеп сорар идем, диде ул. Фәннәр кандидаты Кончуровның тикшерү идарәсенә барып йөрүе бүгенге көндә сезнең бүлектә алып барыла торган тикшеренүләр өчен бик үк мөһим булмаса, һич юк, дип аның уңаена авышырга ашыкты профессор. Ул вакытта сез Кончуровка даими пропуск бирүне сорап язган хатыгызны юкка чыгарсагыз яхшы булыр иде. Ничек? Ул хат анда бит инде. Ә сез тагын бер хат языгыз. Рәхмәт әйтеп, һәм андый пропускның кирәге бетте инде дип. Хәзер үк тагын шуны үтенәм. Бу сөйләшү безнең икебезнең арада гына калсын иде. Сез сер саклый белә торган кеше, мине аңларсыз дип ышанам. Әлбәттә. Тик сез бер дә юкка борчыласыз. Безнең препарат бик тиз таркала. Кешедән кешегә якмый. Сез лабораториядә хуҗа, без хокук саклау органнарында, дип, аның яшерен уйларын аңлап утырган полковник бик җайлап кына үз урынына утыртты аны. Хәзерге вакытта сезнең хезмәткәрегезнең анда булганып йөрүе күзгә ташлана торган бер күренеш булып тора һәм сәламәт булмаган кызыксыну уята. Ә бу безгә һич кирәкми. Шулай булгач, сез инде безнең үтенечне кире какмагыз. Шпиономания белән саташкансыз инде. Сезне бәхәсләшеп җиңәрмен димә, дип уйлады профессор. Ә полковниктан монда языйммыни дип сорады. Нишләп монда? Аны рәсми кагазгә басып, исәпкә алырга һәм штамп сугарга кирәктер бит. Хәзер үк сезне машина белән институтка илтеп куярлар, көтеп торырлар һәм шундук хатыгызны кичекмәстән адресатка илтеп тапшырырлар да. Профессор дәшмәде. Әмма бу солдафон аның минлегенә бик каты тигән иде. Ул моңа каршы тора алмый. Электән куркып килгән гадәт үзенекен иде. Аның саен рәнҗеш артагына бара иде. Полковниклар күп ул бу илдә. Әмма профессор Рассикаев уйлап чыгарганны дөньяда бер кемнең булдыра алганы юк әле. Нәфрәте күзләрендә чагылудан куркып, ул керфекләрен аска төшерде. Хушлашып, полковникның кулын кысканда да, карашын идәндәге кызыл паластан күтәрмәде. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Иртәгесен Вилен ике кулына ике зур төргәк күтәреп, турыдан-туры бакча каршындагы ишеккә килде. Мин тикшерүчегә, Антон Никитич Сидоровка, диде эшкә яктагы таш сындай үрә каткан нечкә билде сержантка. Ул мине көтә. Тикшерүченең йомшаклыгын сизеп алган иде инде ул. Бу юлы да сындырырга өметләнә иде. Аңа атап күчтәнешләр дә алып килде. Старичный аракы, кара улдык, затлы балык. Һәммәсен рестораннан алырга туры килде. Әмма жәл түгел иде. Икенче кулда Заһидәне сыйларга дигәннәре. Анысында советское шампанское, тәмле конфет, торт. «Бер минут», – диде сержант, һәм телефон трубкасын күтәрде. Озак тыңламады, башын күтәреп, өлкән тикшерүче Сидоров урынында түгел, диде. Вилен борылып чыкты да, сулышына кабып, йөгерә-йөгерә атлый өске урамга, бинаның икенче ягына чыга торган ишеккә таба китте. Баш табиб Грачев урынында булса гына ярар иде, дип теләде ул күңеленнән.
Сергей Матвеевич урынында иде. Телефоннан Виленның тавышын ишеткәч, һәм аның капка төбендә икәнен белгәч, ул аптырап китте. «Ничек?» – диде. «Сез белмисезмени? Сезнең пропускны кире алдылар бит». «Кем?» «Институттан килгән хат буенча дип ишеттем». Вилен кире йөгерде. Бакча аша чыгып, Волгасына утырды да институтка таба куды. Андагы сәркәтип кыз чыннан да кичә шундый хат киткәнен раслады. Нишләп? Ни өчен? Монысын сорар кеше дә юк иде. Чөнки профессор Рассикаев икенче шәһәргә китеп барган. Анда аны ашыгыч рәвештә ниндидер комиссияга чакырганнар икән. Вилен тәмам гаҗиз иде. Ул үзен тау куышында адашып калгандай хис итте. Килгән юлын югалткан, чыгар юлы күренми. Аңлашылмый иде бу. Башка сыя торган түгел. Остазының бер кайчанда аны авыр хәлгә куйганы булмады. Нигә алай иткән ул? Аннан да бигрәк хәзер нишләргә? Заһидә көтә бит аны. Зарыгып көтә. Аңа фақат Касыйм абзасы гына ярдәм итә ала иде. Дөрес, узган юлы ачык чырай күрсәтмәде күрсәтүен. Әмма тынычрак урында иркенләбрәк сөйләшсәләр, энесенең күзләренә туры караса, аның хәлен аңлар, ярдәм итми калмас. Вилен абзасының кабинетына ике кулына ике букчаны кочаклаган килеш барып керде. Ишек төбендәге адъютант сәерсенеп карап калса да, полковникның туганын туктатырга батырчылык итмәде. Бүлмәгә кергәч, Вилен букчаларын ишек янындагы урындыкларның берсенә куйды да түргә таба атлады. Исәнләштеләр. Полковник утырырга кушты. Авыр тынлык урнашты. Ул шактый озак дәвам итте. Әмма Касыйм берни сорамады. Сүзне башларга ашыкмады. Ниһаять Вилен, бөтен батырлыгын җыеп, абзасының күзләренә мөлдерәп карап, гызырын аңлатырга кереште. Касыймның карашы томанланып тора. Ни уйлый? Хуплыймы ул энесен, әллә гаеплиме? Һич аңларлык түгел иде. Вилен үзен кар көрте йөреп баргандай тойды. Сүзләре буталды. Кадәрмәтова дигән мәгъбүсне даими күзәтүнең фәнни зарурлыгын, бу эшне ул үзе башкарырга тиешлеген аңлатырга маташты ул. Бу препаратның киләчәге зур булуын, дөнья күләм яңгыраш табачак зур ачышка китерәчәген сөйләде. Һәм мондый препаратны булдыру өчен дөньяның иң талантлы галимнәре җитәкчелегендәге зур коллективлар эшләгәнен. Ишеттем инде, ишеттем. Минем миемә кершән сипмәсәң дә була, дип бүлдерде аны Касыйм. Ул энесен үтәли күрә иде кебек. Профессор Рассикаев белән киңәштек без бу мәсьәләдә. Синең уңышларың безне чиктән тыш куандыра, әлбәттә. Без сине икәүләшеп, арт яңнан этеп күтәрер идек. Касыйм ике учын баш өстенә таба югары күтәреп куйды. Күзәтергә кирәк, әлбәттә. Эшләргә, тырышырга дип, Виленга сөеп карады ул. Бөтенесен бер селтәнүдә хәл итәргә омтылуыңда аңлашыла. Яшь чакта мин үзем дә шундый идем. Безнең нәсел каны кайный шул синдә. Ул урыныннан торып, Виленның урындыгы артына килеп басты. Аның йөзен күрер өчен егеткә башын җайсыз кайрып карарга туры килде. Бу аны кичерәйтеп, баласытып куйды. Вилен кузгалмакчы булды. Абзасы ике кулы белән нык итеп аның иңнәренә басты. Алмагачны утыртуга, икенче көн иртәнгә ул үсеп куйсын, өйләгә чәчкә атсын, кичкә алмасы пешсен дә авызга төшсен. Күңел шуны тели, әйе бит? Ул хихылдап көлеп куйды. Бу көлүдә баласыту белән бергә ярату аһәңнәре чагылды. Әмма агач без кушканча, без теләгәнчә түгел, үзенчә үсә. Фәнни ачышлар да шулай. Монда профессор миңа аңлатты.
Синең препаратыңның шын кыйммәтен ачыклау өчен күп еллар кирәк булачак икән әле. Вилен торып басмакчы иде. Касыйм тагын көч белән аның иң башларына басты. Бик күп сынаулар үткәрергә, дистә еллар буе күзәтүләр алып барырга туры киләчәк икән. Барсына да бер үзең өлгерерсеңме соң? Ябылу урыннарында да табиблар бар. Карарлар, күзәтерләр, анализларын ясарлар да һәммәсен бәйнә-бәйнә сезгә язып бирерләр. Виленнең моңа каршы әйтер сүзе юк иде. Шарасызлыктан зиһене чуалып, ул башын иде. Касыйм өстәлнең икенче ягына чыгып, каршыга утырды. Ял итәргә кирәк сиңа, диде ул. Фәнни ачышлар җиңел генә бирелми. Күп уйлау, йөрәк майын ашап кына калмый, минең сүлен киптерә. Ул бу сүзен бик тапкырга санап елмаеп куйды. Син анда лаборатория белән төрмә арасында чуалып, якты дөньяда ниләр барын оныткансыңдыр инде. Егет кешегә җилләнергә кирәк. Ансыз яшәп булмый. Абзаң буларак, мин сиңа андый киңәш бирергә тиеш тә түгелмендер бәлки. Әмма синең белән без чын ирләрчә сөйләшә алабыз, шулай бит? Бар әле син, дускай, ресторанга. Сине көтә-көтә кайбер чибәркәйләр зар-интизар булганнардыр инде анда. Сасы камераларда яткан Занюхынны төрмә кошлары түгел шул инде алар. Бар, сөендер. Затлы ризык белән сыйла һәм сыйлан. Вилен телен аркылы тешләгән хәлдә башын иеп утыруында булды. Ул чарасыз иде. Турысын әйтеп булмый, араларны гына бозачаксың. Иң аянычы шунда, полковник аның хәлен аңламаячак. Әмма Вилен абзасының күңеле изгелектә генә икәнлеген бик яхшы аңлый иде. Үзе дә аның белән бер нәсел орлыгыннан яралган. Шул кавымның сөтен имеп, сүзен ишетеп, алардагы тәкәбберлеккә тиң горурлык тойгысын сеңдереп үскән егет. Мәгърур Канчуров иде лабаса ул. Аның каушаганын тоеп, Касыйм һаман бер ноктага бәрде. Мин сиңа әйткән идем бит инде. Анда да эксперимент ясарга булганын дип, күзләрен түшәмгә күтәреп, ничектер мәгънәле елмайды ул. Французский шампанскийга мул гына итеп столичный аракыны аудар да, шуны зур гына бокалга салып, берәр шәп кызыйга тоттыр. Синең ачышларың хөрмәтенә күтәреп җибәрсен 2-3-не. Тәэсире синең препараттан кимрәк булырмы? Бәлки көчлерәктер дә. Препаратыңның побочный эффектын әйтәм. Чын-чын сынап чагыштырып кара әле син. Без яшь чакта моны куллангалы идек. Касыйм ялманып алды. Күзләре майланып китте. Иреннәренә мәгънәле елмаю җәелде. Хәнекәш, синең урыныңда мин булсам, яшь чакта яшәп кал. Муенга гаилә камыты кигәч, әллә кая сикерә алмыйсың. Тукай әйтмешли, картаеп каткач буыннар, рәтле эш майтарып булмый. Ихластан, яратып, игелек теләп, йомшак итеп әйтелгән сүзләр, шуңа өстәп җылы, ягымлы караш, ике арадагы туганлык якынлыгы кемнең генә җанына сары май булып ятмас икән. Вилен икеләнеп ишек тарафына, урындыктагы букчаларга борылып карады. Нәрсә анда? – диде полковник. Ул инде эшнең хикмәтен аңлаган иде. Передачамы? Онысы өчен борчылма. Хәзер үк илтеп тапшырырлар. Әгәр телисең икән, записка яз сиңа. Нәрсә дип? Полковник көлеп җибәрде. Әйтер сүзең юкмы нисең бердә? Мин аңа үзем барырга вәгъдә иткән идем. Бәлки бүген алай булмый, диде полковник дустана әйтеп. Әмма шул ук вакытта катгый ныклык белән. Ничек итеп мин профессорның сүзен аяк астына салыйм ди. Ул пропускны юкка чыгарган. Мин аны яңартмыйм имеш. Бала чага уйны түгел бу сиңа.
Яз шунда берәр нәрсә. Командировкага китәм диген. Минем аңа ялган сөйләгәнем юк. Бусы һич көтмәгәндә телдән ычкынды. Касыйм аңа текәлеп карады. Син аңа кем икәнеңне, кайда эшләгәнеңне, ниләр ясаганыңны да сөйләдеңме? Дәүләт серен чиштеңме әллә? Аның тавышында курку катыш янау чагылып узгандай булды. Юк, ул мине адвокат дип белә. Адвокат дип? Син аңа үзең шулай дидеңме? Касыйм җиңеләеп көлеп җибәрде. Виленның йөрәгенә кинәт сызлау килеп чыккандай булды. Шунда гына ул Заһидә белән ике арага зур ялган кереп оялаганын аңлады. Ул абзасы каршындагы өстәлдән кәгазь каләм алды да бер минутка тукталып калды. Язу кулдан кулга күчеп әллә ничә күз аша үтәчәк иде. Иптәш Кадермәтова дип башлады ул. Кичерегез, мин бүген килә алмыйм. Ашыгыч эш килеп чыкты. Кончуров. Нинди иптәш булсын ул сиңа, диде Касыйм, язуны кулына алгач. Гражданка дияргә иде. Аннары адвокат. Гафу үтенә димени. Велен язуны алырга кулын сузган иде, Касыйм бирмәде. Ну ярар инде. Дәүләт серенә бәйле нәрсә түгел, диде һәм кара телефон аппаратының төймәсенә төртеп адъютантын чакырды. Чыгып киткәндә Велен букчаның тикшерүчегә тәгаенләнгәнен үзе белеп алды. Полковникның адъютанты Кадермәтовга дигән төргәк передачаны ишек төбендәге сакчыга калдырып, тикшерүче Сидоровка бирергә кушты да кырт борылып чыгып китте. Антон Никитич букчаны бераздан гына төшеп алды. Бүлмәсенә кереп, Веленның язуын укыгач, ул моның хикмәтен үзенчә аңлады. Яшисең, эшлисең, адәм баласын үтәли күрергә өйрәнгән кебек буласың. Бар андагы каралыкны, әшәкелекне күреп бетерә алмыйсың, дип уйлады ул. Инде монысын ихлас дип уйлаган идем. Хисләре чын кебек тоелган иде. Бичара кызны кызганыр, ничек тә моннан юлып алыр дип өметләнгән идем. Тагын ялгыштым. Монысы да азгын булып чыкты. Төргәктәге тәм-том җимешләрне актарганда ул шулай уйлады. Муйны көмеш тасма белән чорналган зур, авыр, яшькелт шешәне кулына алгач, икләнеп торды. Моның ишене камерага бирү катгый тыелганын Кончуровлар яхшы белә билгеле. Әмма сонашып нитеп тормыйлар, теләгәннәрен кыланалар. Хушлашу бүләге җибәргән менә. Яратканы өчен түли. Фахишәгә түләгән кебек. Дип ашыны буйлады тикшерүче. Дөрестлек юк шул ул бу дөньяда. Бер нишлә алмыйсың. Үз өстеңә йөкләнгәнне төгәл үтәргә генә кала. Мәгъбүсләргә передачалар тапшыру сәгате үткән. Кадермәтов исә шушы минуттан башка бүтәннәр белән бер рәткә куелган иде. Тәртип шулай куша. Бу төргәк Кадермәтовга иртәгә барлык башка передачаларны тапшырган вакытта бирелер. Хәмердән башкасы, әлбәттә. Иртәгесе көннең исә киләсе бар иде әле. Заһидә өчен ул килмәде дә килмәде. Чөнки бүгенгесе үтмәде. Коридорда аяк тавышы ишетелгән саен, аның йөрәге аша кайнар дулкын йөгереп узгандай була. Йөзе алланып, иреннәренә елмаю җәйләйде. Хәзер ишек ачыла. Хәзер мине чакыралар. Ләкин адамнар якыная да, туктап тормыйча узып китә һәм ерагая башлый. Ниһаять берсе тукталды. Ишекне ачтылар һәм Мартынова дип кычкырдылар. Бүтәнне башка берәүне чакырып чыгардылар. Йөрәккә боз җиле бәргәндәй булды. Менә кайда икән ул уттан алып суга салу дигән сүзләрнең мәгънәсе. Моңа ничек чыдарга? Үз кайгысы гына булса түзәр иде Заһидә. Беренче көннәрдә кичергәннәре хәзер аңа бик кечкенә булып тоелды.
Чөнки бүген Вилен өчен ут капкан иде аның бәгыренә. Шунысына түзәр хәл юк иде. Ник килми ул? Таш яуса да, бөтен дөньяга ут капса да килми калмый бит ул Заһидәсе янына. Әгәр килә алмаган икән, димәк, нидер булган. Ходаем, әллә соң йөрәге тотып хастаханәгә алып киттеләр микән дә, анда хушсыз ята микән? Урамнан ашыгып барганда машина бәргән мәллә. Ул анда кан эчендә, Заһидә монда тимер ишек артында. Ул сабыр итәргә тырышты. Төшкә кадәр көтте. Аннан соң да бөтен көчен йодрыгына йомарлаганда итте, чыдады. Кичкә таба ишекне шакылдата башлады. Тикшерүче янына илтүләрен сорады. Бүген эш көне тамамланды. Иртәгә әйтербез диделәр. Әйтү генә ансат. Иртәгене ничек көтеп алырга? Йокысыз төннәр үз өеңдә, йомшак ятагыңда да авыр үтә. Вакыт агышы бик салмакланган, сайккан кебек тоела. Ә инде төрмәдәге мәгъбус өчен аның ни газаплы икәнен сөйләп торасы да юк. Вакыт гүяки зинданның аяусыз диварларына, gözакларына, дикләренә ләгеп кала. Камердагыларның уфтанып, әйләнгәләгәнен, кайсыныңдыр сагышны арттырып, гырлаганын тыңлап, сабыр итәргә тырышып, ничә сәгать яткандыр Заһидә. Йөрәгенең дөп-дөп типкәнен ничә мең тапкыр санагандыр. Кара төндә, корманда одашкандай булды аның өчен бу төн. Ул бичара белмиде шул әле. Мондый төннәр адәм баласының башына төшә торган хәсрәтләрнең иң зурысы түгел. Монысына гына чыдарга була. Алдыңда ышанычың, өметең булганда бигрәк тә. Коридорда аяк тавышлары дөбелдәп, надзиратель хатынның «Подъем» дигән хаты тавышы ишетелгәнче, бер төн түгел, бер ел үткәндер. Әгәр исән булса, Вилен йөгереп килеп җитәргә сәгать 9-дан да, юк, 8-дән дә калмый, Заһидәне чакыртып алырга тиеш иде. Ләкин менә чәй дигән җылымса булган чык-сыекчаны тимер кружкаларга салып чыктылар, ипи сыныклары өләштеләр. «Аша!» – дип үгетләде аны хатыннар. «Кичә дә көн буе авызыңа бер валчык кермәде. Ярамый алай. Ачлыктан бәгыр киеп кибә дә, корган утын кебек дөрләп кабынырга гына тора. Чылатып торырга кирәк аны. Өсте-өстенә төрмә баландысын сибеп торырга кирәк». Тамактан ризык үтмәгәнен белмиләр иде шул. Ишек ачылган саен Заһидә тыны бетеп алга ыргылды. Вилен ник килмәде? Ни булган аңа? Заһидәгә шуны гына белергә кирәк. Фәкать шул сорауына гына җавап бирсеннәр. Бер генә сүз белән. Бер генә сүз. Тикшерүчегә илтсеннәр. Аның белән очраштырсыннар. Бер генә минутка. Ул әйтер. Ул мәрхәмәтле. Нигә бу надзиратель хатын шул хәтле кансыз? Заһидәнең гозрен, юк, үтенечен, юк, алай гына да түгел. Таләбен Антон Никитичка ник җиткерми ул? Ни хакыгыз бар? Ул үзен үзе белештермичә кычкырына, бәргәләнә башлады. Тикшерүчегә илтегез мине, Сидоровка. Тикшерүченең командиры әллә син? Кирәк кешене үзе чакыра ул. Мин ачлык игълан итәм. Сусыз ачлык. Камерадагылар елмаешып куйдылар. Ансат дип беләсеңме әллә син аны, дип башын чайкап куйды өлкәнрәге. Бик исләре китәр инде. Надзиратель хатын аңа кара киеп карады. Син нәрсә, китап укып саташтыңмы әллә? Элекке революционерлар кебек буласың киләме? Патша төрмәсе түгел бу сиңа. Ашарыңа биргәннәренә рәхмәт әйт. Заһидә ишектән шуп кына чыгып китәргә омтылды. Надзиратель хатын сискәнеп каршы басты. Соң чиккә җитеп, газабиланган Заһидә аңа кизәнде. Йөзен тырнап алганын үзе дә сизми калды.
нечкә сынлы, тәрбияле кыздан моны һич көтмәгән хатын хәтта бер мәлгә югалып калды. Әмма шундук аңына килде дә, «Ах ты, сука!» дип, Заһидәне камера эченә былгап атты. Хатыннар кызны юаткандай булдылар. Тартып торгызып, урынына яткырдылар. Ләкин шул ук вакытта аларның күңелендә элекке көннәрдә купкан көнчелек хисе кызганудан өстенрәк булып калды. Соңгы вакытта бу кызыкай артыграк үсенеп киткән иде шул. Тикшерүче яныннан ничек ышынып кайтып керүен генә күр. Бию кичәсендә булганмыни. Яңа күлмәк кигән, баштан аяк хушбуйга кыйынган. Каян килгән тамаша бу мондый урында? Дөрес, ул адвокат белән күрештем дигән була булуында. Ләкин биредә нинди адвокатларның күңелне шушылай күтәргәне билгеле бит инде. Һәр хәлдә, төрмә баландысын шактый гына чүмергән хатыннарга мәгълүм иде бу. Һәм бу тәҗрибәле затлар Заһидәгә элегрәк көнләшеп карган булсалар, хәзер исә аның кыланмышларын кинәнеп күзәтәләр иде. Күпләрнең башыннан үткән, бирегә эләккән яшь, чибәр кызларны башта шулай күтәреп, чөеп җибәргәндә әйтәләр дә, аннары, нәфесләре канәгатьләнгәч, арт белән борылалар. Һәм син менә шушылай итеп камераның бетон идәненә дыңгылдап килеп төшәсең. «Ничава, күнегерсең әле», – диде бер хатын, һәммәсенең уртак фикерен белдереп. Һәр кемнең үз хәле хәл, һәр кешенең үз башы үзенә газиз. Ә монда мисле ачы фаҗиганың тере сурәте кебек туктаусыз, ишекле-түрле әйләнгәләп, сораганга рәтләп җавап бирмичә, бер кемне күрмичә, ишетмичә булганган кеше һич тә кирәк түгел иде. Шактый гына вакыттан соң надзиратель хатын кире әйләнеп керде дә, «Кадермәтова на выход» диде. Камердагылар шым булдылар. «Кара әле, үзенекен итте бит бу чыпчык», – диде берсе. «Тәки тикшерүчегә бара». «Бармый торсын әле», – диде надзиратель хатын. «Карцерга бара ул, беләсегез килсә». Җәзаның иң аяусызы менә кайда икән ул. Коры тимер ятак кына куелган, кап-караңгы, дымлы һәм салкын таш куышта. Тәне газапланганнан туймады да шикелле Заһидә. Җан газабы, вилен хәсрәте талый иде аның бәгырен. Әгәр Заһидәне монда китереп тыкканнар икән, димәк, виленның сүзен соңга сукмыйлар, аның белән гомумән исәпләшмиләр дигән сүз. Ә нинди очракта шулай булу ихтимал? Ашыгыч рәвештә берәр кая китсә дә, хәтта чирләп ятса да, соңрак аның ни әйтерен уйламый булдыра алмаслар иде. Димәк, биредәгеләр аны бөтенләй юк дип саный. Ничек алай булу ихтимал? Әллә соң аны да кулга алдылар микән? Ләкин ни өчен? Ә бәлки, аны нәкъ менә Заһидәне яклаганы өчен кулга алганнардыр. Бу уйга чыдау мөмкин түгел иде. Мөгаен Вилен бу минутларда аның өчен Заһидә аркасында газап чигәдер. Ә ул монда кысылып ята. Аны яклап бер сүз дә әйтә алмый. Бергә булган минутларны 1000 тапкыр күз алдыннан үткәрде ул. Виленның артык дәрәҗәдә онытылып назлый башлаганын сизгәндә, аның кулларын йомшак кына читкә этәргән чакларын уйлап, 1000 мәртәбә үкенде. Ахырга кадәр җитәргә, гел аныкы булып бетәргә кирәк иде дип өзгәләнде. Таза сәламәт егет җан сөйгәне белән бергә уртак бәхет бишегендә тирбәләргә теләсә, бу гөнаһмыни? Әгәр чындырсын әйтсәң, Заһидәнең дә тәне, һәр күзәнәге аңа сеңеп, оныкы булып эреп бетәргә омтылмадымыни? Саф кыз оялчанлыгы гына тотып калган иде аны. Шул гына егетнең калтыранган кулларын үзенең тыгызланып кызышкан күкрәкләреннән алып, исерткеч хуш исле сулышыннан битен читләштерергә мәҗбүр иткән иде. Заһидәнең бармаклары аның муйнының, колак яфрагының
нәфис йомшаклыгын хәтерли, борыны аның чәченнән килгән татлы исне саклый. Аның кулларыннан килгән кайнар дулкын әле дә килеп бәрелгәндәй була. Һәм кызның бөтен вөҗүде тетрәнә. Әйе, моңарчы ул оялды, кыенсынды. Ләкин тагын очрашулар насыйп булса, оялу хисен онытыр иде Заһидә. Сөйү булган җирдә оят юк дигәннәр. Заһидә аны сөя, бер кайчан, бер кемне булай яратканы юк һәм булмаячак та. Әгәр тагын күрешсәк, бөтен барлыгым белән аңа буйсыныр идем. Алай гына да түгел, аныкы булырга теләгәнемне үзем сиздерер идем. Аңа сеңеп бетеп, баш түбәсеннән үкчәсенә кадәр иркәләп назлар идем дип, дога урынына кабатлый ул. Әйе, бер-берсен мәңге ташламаска, ир-хатын булырга ант ичеп кавышачаклар алар. Ах, ник соң ул Заһидә иректә чакта, шәһәр урамнарында йөргәндә очрамады икән? Нигә бу язмыш иң бәхетле мизгелләрне бәхетсезлек белән бутады? Һәм шуның белән аларның фаҗигасын 1000 тапкырга тирәнәйтте. Кайда ул? Кайсы төрмәнең нинди салкын диварлары артында газаплана? Мөгаен, Заһидәне уйлыйдыр. Аның өчен үзәге өзеләдер. Заһидә үзен үзе белештермичә ишеккә ташлана. Ачыгыз. Тикшерүчегә илтегез мине. Ул гаепле түгел. Тамчы да гаебе юк аның. Әмма ишекләр калын. Кыз баланың йодрыгы, тезе, маңгае көчсез. Ишетүче юк. Ул бәргәләнә, сугыла да, борыныннан, ярылган маңгаеннан аккан канга сулышы булып, идәнгә егыла. Кич җиткәч, азык эзләп, ярыклардан чыккан күселәр, кан исен сизеп, аның битенә үрмәли башладылар. Ул сикереп торып, аркасын боздай салкын, юш диварга терәп басты. Төнне шулай чыкты. Хәер, вакытны чамалый алмады, тәүлекнең ниченче сәгате икәнен белмәде ул. Биредә төнне көннән үзләренә генә бирелгән табигый сәләт белән күселәр генә айыра иде. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Заводта яна кыскартулар башланды. Цехлардагы, ишек алларындагы чүпчарга, канализация кыйлары тирәсенә җәелгән мазут күлдәүкләренә игътибар итәргә җитәкчеләрнең вакыты да, көче дә калмаган иде. Бер Мортазаның гына күзен йөртә кебек иде алар. Ул Илүсә белән киң мәйданнарны тар итеп йөргән чакларын сагына, әрәпләшкән минутлары да татлы булып искә төшеп, үзәкне өзә иде. Җиргә илгәндә, кызның юка костюм шалбары аша тәненең тыгызлыгы беленеп, таза саулыгы, яшьлек көче бөркелгән чаклары күз алдына килә. Аннары көлсу чәчләрен сирпеп, башын күтәрүе, очлы борынын җыеруы, дугаланып килгән нечкә кашы астыннан өздереп каравы. Саф, нечкә аһәңле тавыш. Нинди бәхетле минутлар булган ул. Мортаза кадерен генә белмәгән. Илүсәне эзләп барудан тыелып торыр өчен аңа бөтен ихтыяр көчен җигәргә кирәк булды. Ярый әле баракта телефон юк. Ярый әле Илүсәнең эше заводта гына түгел. Йокысыз төннәр, уф дисәң, авызыңнан ялкын бөркелердәй көннәр бик әкрен үтә иде. Онытырга кирәк. Мәңге искә төшмәслек итеп хәтердән чыгарып ташларга. Әмма бу уй шулкадәр ачы, бәгырьнең сыкрауына чыдарлык түгел иде. Көндезләрен генә булса да, онытылып торырга эш шөгыле дә юк иде ичмасам. Заводка барсаң, башта
һаман бер уй. Кайчан кадрлар бүлегенә чакырып алырлар да, кыскарту сәбәпле вазифаларыннан азат итәргә дигән приказны кайчан чыгарып беләрләр икән дисең. Бәлки, үз теләгем белән эштән азат итүне сорап, гариза язарга тәкъдим итәрләр. Һәм шуннан соң нишләрсең дә башны кайларга куярсың? Хәер, бер карасаң, хәзергедән әллә ни аермасы булмас та кебек үзе. Бүгенгесен дә рәхәт тормыш дип булмый бит. Эшкә дип килсәң, мәгънәсезгә болганып йөрү. Өйгә кайтсаң, ялгызлык. Такыр кесә белән күңел ачып йөри алмыйсың. 3 ай инде хезмәт хакы биргәннәре юк. Завод ашханәсендә дөрес, төшкене ашаталар. Хакын аерым бер журналга теркәп кенә баралар. Кайчанда булса акча биргәндә тотып калырга. Завод кибетеннән шулай ук яздырып, ипи, яшелчә, консервы ише рызык алып була. Аларны җитәкчеләр бартерга, ягъни станоккамы, башка кирәк-яраккамы алыштырып ала. Кайбер хуҗалыкларга көрәк-сәнәк тә ясап биргәлиләр. Бик борынгы заманнарда, әле акча уйлап чыгарылмаган чакларда, кыргый кабиләләр бер-берсе белән шулай сәүдә иткән диләр. Хәер, иң камил приборлар ясый торган заводта кирәк. Таба ише нәрсәләр әмәлләү, әле андый эшнең дә сирәк-мирәк булуы үзе үк кыргыйлыкка таба чигенүнең бер ачык мисалы түгелмени? Әмма хәлләр ничек кенә мөшкел булмасын, эшчеләр заводтан чыгып китәргә ашкынып тормый. Биредә син бөтенләй үк кайгыртусыз түгел, җитәкчеләр ачтан үләргә ирек бирми. Аннары бавырлыклар үтәр, цехлар яңадан гөрләп эшләп китәр дигән өмет сүнми иде. Бер көнне иртән Мортаза, гадәттәгечә төшенке күңел белән эшкә килеп, калай жетонын проходной диварындагы кадакка элергә үрелгән иде. Мортаза, исәнме Мортаза дигән тавышны ишетеп, сискәнеп китте. Ул, борылып карарга куркып, хәрәкәтсез калды. Сулышына булып килеп кергән хатыннарның берсе: «Нәрсә булды анда? Кулыгыз ябышып каттымы әллә?» дигәч кенә читләшергә туры килде. Смена башланыр минут җиткән, проходнойдан халык тоташ үтеп тора иде. Ул борылмый булдыра алмады. Сома Илүсә, һәм күзе чагылгандай кирфекләрен кысты. Илүсә гадәттәгедән дә чибәр күренде. Кыска җиңле, сыланып торган чалбарлы көрәнсу костюмы шул ук, ләкин үзе яңача да кебек. Чөнки көлсу чәчен сул якка тараган да зур гына елтыр кашлы каптырма белән ләктереп куйган. Бу аның йөзенә үсмерләргә хас шуклык биреп тора иде. Егетнең йөрәге сулкылдап куйды. Илүсәнең бу каптырмасы аның өчен тагылган иде. Бигрәк җитди каршы аласың, диде кыз шукланып. Көтмәгән идеңме әллә? Экологларны кайсы гына заводта көтеп алалар икән дип, шулай ук шаяртып җавап бирде Мортаза. Гаеп эзләп йөрисез бит сез. Булмаганны түгел, булганны гына. Алар шулай чәнечкеле сүзләр әйтешеп, турникет канатлары арасыннан әйләнеп, эшкә уздылар. Илүсә үзен бик ихлас тотарга тырыша. Гүяки Мортазаның азак килми торуына һич тә үпкәләмәгән, бер дә хәтере калмаган кебек иде. Завод эшләмәсә дә, табигатьне кайгыртучы оешмалар йоклап ятмый. Менә тагын чираттагы тикшерү вакыты җиткән икән. Ул шуңа килгән имеш. Кәгазь каләме дә, туфракны, цехлардан аккан суларны анализга алырга савыт сабасы да үзе белән. Ул уң иңенә эленгән киң кайшлы зур гына көрән сумкасын селеккәләп куйды. Аннан пыяла чыңлаган тавыш ишетелде. Киттеләр шулай, нәкъ элекке чактагы кебек икәүләп, киң ишек алды буйлап. Канализация кыйсын каплаган түгәрәк шуен капкаш янында туктагач, Илүсә ак йөзенә кырыслык галәмәтләре чыгарырга тырышты.
Монда каян мазут җәелгән? – диде. Нинди шакшы ага сезнең цехлардан? Кая шакшы? Бу суда балык үрчетеп була. Карп маймышларын җибәрсәңме? Карарбыз хәзер анда нинди маймыш йөзгәнен. Капкачын кем ашасын әле моның? Гадәттә, ярдәмгә слесарьларның берәрсен чакыра торганнар иде дә. Мортазаның чит кешене китерәсе килмәде. Ул якындагы цехтан лом алып чыкты да, авыр капкачны каерып ачты. Илүсә сумкасыннан бауга асылган уенчык чиләк алды. Аның авызын аска каратып, боğaz эченә ташлады. Астан шапылдаган тавыш ишетелде. Чиләкне тартып алгач, Илүсә нәфис борынын җыерды. Судан керосин исе килә. Өстендә яшелле шәмәхәле булып май катламы йөзә. Үзе язу карасы салгандай булганчык иде. Күрәсеңме, диде ул, чиләкне Мортазаның битенә таба сузып. Сез шуны шәһәр канализациясенә коясыз. Ул аннан елгага китә. Оннан кире водопроводка килеп керә. Керсәсең, начар түгел ич. Шушымы начар түгел? Бәлки моны эчәргә дә ярый диярсең әле. Кая эчеп күрсәтәм? Мортаза чиләккә ябышты. Бу шаяру гына түгел, ул чынлап торып, чиләктәге агулы сыйкчаны эчәчәк иде. Бөтен дөньясына үч итеп, өзелсен иде Илүсәнең үзәге. Аның ичке бер алгысаудан алланган йөзендә, тетрәнеп торган борын канатларында, кысылган иреннәрендә, коңгырт күзләренең аңлашылмас ялтыравында хәтәр тәвәккәллек күреп, Илүсә куркып китте. Ул ике куллап чиләкне үзенә таба тартты. Син нәрсә? Шушында егылып җан бирмәкчеме әллә? Туган заводымның абруе дигәндә, җан да жәл түгел. Илүсә чиләкне әйләндерде, майлы сыйкча чәчрәп, аның чалбар балакларын кап-кара таплар белән чуарлады. Тарткалашмаска иде, диде Мортаза. Хәзер нишлисең инде? Менә син нишләр идең, әгәр аны эчсәң? Күрәсең ул нинди? Үзебезнең завод суы, үземнең авыз, һәм мин аңа үзем хуҗа. Мортаза ике кулын спорт чалбарының кесәсенә тыгып, ягын шөеп басты. Каршы цех бинасының бетон диварына текәлеп, теш арасыннан: "Миңа нәнкә кирәкме?" диде. Илүсәнең йөзенә шиксез гаҗәпләнү катыш хафалану бәреп чыкты. Бу ни дигән сүз? Монда ник килгәнеңне беләм, әмма юкка йөрисең. Синең миңа кирәгең юк дигәнне аңлата түгелме? Кыз моны шулай аңлады. Һәм бу аның горурлыгына бик каты бәрде. Әйе, аның бирегә килүе эш буенча гына түгел. Дөресрәге, бөтенләй эш буенча түгел. Заводның табигатькә кылган хилафлыгын карап күзәтеп торыр өчен башка оешмалар да бар. Җирендәге чүп-чарга районның санэпидстанциясе бәйләнә, төккән суларына водоканал, оннары инде тикшергән очракта да. Тагын бер-ике кешене ияртеп, комиссия төзеп килергә тиеш иде ул. Илүсәне алар түгел, башка гамнәр алып килгән иде бирегә. Мортазаны күрәсе килгән иде аның. Соңгы вакытта күздән югалуының сәбәбен беләсе килгән иде. Бер сүз белән әйткәндә, сагынган иде ул аны. Һәм күңел түрендә егет тә аны сагынгандыр. Тик берәр төрле борчу я мәшәкать килеп чыкканга күрә генә килә алмый торгандыр дип уйлаган иде. Баксаң, хикмәт бер дә тормыш матавыкларында түгел, егетнең үзендә икән. Элегрәк аның күңел бакчасы Илүсә өчен ачык иде. Хәзер ул гөл бакчаның капкалары ябылган, йозаклары бикләнгән. Ник? Нилектән? Нинди серле ачкычлар табарга ул йозакларга? Турыдан-туры сорап та булмый, чөнки күңел йозакларының серле ачкычларын сүзләр белән генә эзләп табып булмый. Алар уртак хисләр аша гына табыла. Бүген исә уртак кичерешләрнең юлына таш ишелеп төшкәндәй булган иде. Илүсә үзен шул үтеп булмаслык,
күз җитмәслек таш өеменә килеп бәрелгәндәй хис итте. Ләкин аның бирешәсе килми иде әле. Кимсенгән булып күренәсе килми иде. Ул чиләкнең нечкә бавын учына йомарлап тотты да, яңадан коега таба борылды. Кем кемгә нәнкә әле монда? Син мине озатып йөрисең түгелме? Диде мөмкин кадәр битараф тавыш белән. Хәзер анализга суны яңадан алам да, коены ябып куярсың. Шуның белән эш бетә безнең. Нәрсәгә анализ? Комиссия белән килеп алырсыз. Шулай диде дә Мортаза, чуен капкачны ярсу белән каты шакылдатып шудырып, кое авызын ябып та куйды. Илүсәнең иреннәре кысылып, ике битендәге уемнары тирәнәеп чыкты. Ул хәйран калып егеткә текәлде. Мортаза янә кулларын кесәсенә батырган, карашын бетон диварга төбәгән иде. Илүсә бөтен сабырлыгын җыйды. Кызмаска, хәрәпләшү дәрәҗәсенә төшмәскә һәм үпкәләгәнеңне, рәнҗегәнеңне дә сиздермәскә. Ул тирән итеп сулыш алды да, ярый алайса, комиссия җибәрербез диде. Җибәрегез, җибәр. Әйе, комиссия ул сиңа бер Илүсә генә түгел. Аңа гадәттә бик чая апалар кергән була. Һәм алар таләпне дә каты куя, штрафны да саллы шәпи. Комиссия минем өчен синнән яхшырак дигәнне аңлата иде түгелме Мортазаның сүзләре. Ничектер җавап бирәсе иде моңа. Әмма тамакка ачы тиен утырган, тел көрмәкләнгән, авызны ачсаң, тавыш калтыранып чыгачак иде. Илүсә күзләренең дымланганын сиздермәс өчен, егеткә арка белән борылып, чиләген сумкасына тыкты. Пыяла савытлар тынык кына чыңлап куйды. Сау булыгыз, диде ул, борылып карамый гына. Хушыгыз. Илүсә сумкасының киң каешын уң иңенә салды да, бик үкчәләре белән тик-тик басып, проходнойга таба китте. Ул Мортазаның карашын тоя, сынын туры тотарга, адымнарын тигез атларга тырыша иде. Һәм әйләнеп карамаска, түзәргә тырыша иде. Мортаза гомерлеккә хәтеренә сеңдереп калырга теләгәндәй, керфек тә какмыйча карап калды. Үпкәләде дип уйлады ул. Рәнҗеп китә. Ләкин башкача мөмкин дә түгел бит. Илүсәнең чәч каптырмасындагы елтыравык ташлар кояш нурында җимелдәп ала. Юл читендәге рәңгеләрнең күләгәсенә ләккәндә тоныкланып китә иде. Менә ул соңгы тапкыр елтырап алды да күздән югалды. Илүсә проходнойга кереп китте. Борылып карамады. Әгәр шунда тукталып борылып караса, Мортаза түзә алмас иде. Йөгереп барыр иде дә, каршына тезләнеп, кулларын үбеп, гафу сорар иде. Шулай итәр иде дә бит. Аннан соң ни булыр иде? Газапларны сузу гына булыр иде бу. Барыбер, ахыры, аерылышу белән тамамланырга тиеш бит. Шулай булгач, шушы минутта барысы бер юлы хәл ителү хәерлерәк түгелмени? Шулай диде акыл. Ә йөрәк моның белән риза түгел. Йөрәк сызланып, бәргәләнә иде. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Аяк акыл белән кайнар хисләрнең каршылыгы, бәхәсе бер Мортазаның гына күңелендә кайнаганмын иде, аның гына бәгырен кидергәнмени. Аяусыз бәрелешләр кешеләр белән кешеләр арасында яки илләр белән илләр арасында гына була дип уйлаучылар бик нык ялгыша. Бик күп очракларда ут сызыгы безнең йөрәкләрне ярып уза. Гашыйк булган, сөя белгән, кайнар канлы кешеләр моны кичерми калмыйдыр. Мортазага кадәр күп еллар элек Виленны да газаплады бу көрәш. Абзасы әйткәннәр аны бик нык уйга салган иде. Заһидәнең нурлы күзләрен, йомшак кулларын, назлы бөдрәләрен,
Аннан килгән татлы исне ярагайткан, томанга урагандай иткән иде алар. Полковник яныннан чыккач, Вилен ресторанга сугылып, 2 кешелек өстәлгә заказ биреп чыкты. Аннары институтка китте. Эш сәгате тәмамланып килә иде. Эшкә кермәде. Ишектән чыккан халыкны читтәнрәк кенә күздән үткәреп торды. Әнә күрше бүлектә эшләүче лаборантка Анфиса чыгып килә. Ачык сарыга буяган чәчләрен бүрек итеп күпертеп куйган. Куе зәңгәр төстәге кыска итәгеннән кояшта янып өлгергән төз аяклары бөтен муллыгы белән күренә. Андыйлар турында аягы колагыннан үсә диләр. Терсәк турыннан киң балитәк тагылган кыска җиңле кофтасы да, озын баулы сумкасы да, без үкчәле туфлиләре дә күк йөзе төсле ачык зәңгәр су, үз кадерен белеп, төз гәүдәсенең бөтен сылулыгын күрсәтеп киенә белә бу заман кызы. Виленны күрүгә йөзенә елмаю җәелде. Ашыкмыйча гына аңа таба атлады. Сәлам, Анфиса. Исәнме, Вилен? Мине көтәсеңме? Сине көтәм, әлбәттә. Кичкә нинди планнарың бар? Әллә берәр кая чакырасыңмы? Анфисаның бик оста буялган, кершәнләнгән һәм шунлыктан чибәр тоелган бөркет борынлы озын чырайыннан куаныч яктысы бөркелде. Әгәр минем чакыруны кабул итсәң, диде, тыйнак кыланып Вилен. Тәртибеңә карарбыз, дип уенны күтәреп алды Анфиса. Бүгеннән тәртипне отлично ясарга ант итәм. Честное пионерское, җир йотсын. Син дә егетне җирдән йоттырып тораммысың, дип култыклап алды аны Анфиса. Алар шулай элекке чактагы кебек шикердәшеп, институт бинасының аргы башына машиналар тезелгән мәйданчыкка таба юнәлделәр. Вилен үзенең ак Волгасын шунда куйган иде. Ресторан чит илләрдәгечә шәп итеп салынган кунакханәнең аскы катында булып, биредә яшьләрнең иң кәттәләре җыела иде. Ишектән кереп килүче Вилен белән Анфисаны күрүгә, ыспай кара костюм кигән метрдотель аларга каршы атлады. Хуш киләсез, күптән күренгәнегез юк иде. Өстәлегез көтә, дип, кулы белән кече залга ишарәләде ул. Алар өстәл янына урнашуга официантка килеп басты. Вилен менюга карап та тормыйча француз шампанские, столичный аракы, салат, кыздырган ит һәм шоколад китерергә кушты. Кече зал үзе шактый аулак булып, анда утыручылар артык күзгә ташланмый. Аларга исә зур залдагы тәбәнәк сәхнә, андагы оркестр яхшы күренә иде. Әлегә сәхнәдә рояль, барабаннар, контрабас һәм микрофон гына тора иде. Ләкин озакламый анда фәкать шушы залда гына була торган тамаша башланачак иде. Цветомузыка, ягъни төсле музыка дип атала иде ул, һәм шәһәрдә бердән-бер иде. Тамаша беренче тапкыр күрсәтелгән кичне ресторанга шәһәрнең элитасы, ягъни бик дәрәҗәле кешеләр генә керә алды. Алар арасында билгеле Вилен дә бар иде. Һәм ул үзе белән Анфисаны алып килгән иде. Гаҗәеп тәэсир калдырды ул кичә. Сәхнәгә 4 музыкант, квартет, пианист, контрабас, ударник һәм кларнетист урнаштылар. Микрофон каршына нәзек гәүдәле, озын чәчле егет чыгып басты. Түшәмдәге, диварлардагы утлар сүнде, өстәлләрдәге шәмнәр генә янып, бөтен зал үзенә бер серле, күләгәле яктылыкка күмелде. Оркестр уйнап җибәрде һәм гәпләшүләр ярты сүздә өзелде. Бар карашлар сәхнә ягына төбәлде. Анда оркестр артындагы бөтен диварны иңләп буйлап, гүяки салават күпере калыкты һәм ул, музыка тирбәлешенә буйсынып, җилпенә башлады. Ал, кызыл, зәңгәр, яшел, күк, шәмәхә төсләрдәге нурлы тасмалар дулкын булып боргалана, бер-берсен узыша, бәрелешә,
чәчрәп сибелә һәм тагын тоташып куыша иде. Әйтерсең лә алар нәкъ менә музыка авазларыннан пәйда булалар һәм шуларның тибрәнешләрен кабатлыйлар иде. Бу нурлы моң дөньясына җырчы егетнең бәрхет кебек йомшак тавышы килеп үрелде. Яннарыңа киләм, кызыл гөлләр, язгы гөлләр тотып кулыма, сөюемә кушып кызыл гөлләр, гөлләр сибәм барыр юлыңа. Нурлар да, моңнар да, җырның сүзләре дә шушы мизгелләрнең, шушы кичәнең кадерен белергә, рәхәтен тоеп калырга өнди. Алай гына түгел, йомшак тибрәлдереп үгетли иде. Вилен белән Анфиса сәхнә алдындагы мәйданчыкка чыгып, башка парлар белән бергә сихри нурлар балкышында серле җыр көенә шактый бийделәр. Егетнең гам-вайымнары онытылган, тирә-юнендә оҗмактагыдай гүзәллекләр булдырылган. Табынына иң затлы нигъмәтләр куелган. Куйнына хур кызыдай чибәркәй кирип сыенган иде. Адәм баласына үзен бәхетле тояр өчен ни кирәк тагын? Һәм ул кичтә Вилен бул тылсымлы йогынтыга тулысынча бирелде. Кичәдән соң аның яңа шәһәрдәге ялгызыгына яши торган фатирына икәү бергә кайттылар. Шулай итеп, бу кич алар өчен икеләтә истәлекле булды. Беренчедән, нурлы музыканың шәһәрдә беренче тапкыр балкып яңгыравына шаһид булу. Икенчесе, шул тамашаның тәэсиренә бирелеп, аны-моны уйлап тормыйча дигәндәй иркәләнү, сөешү булды. Югыйсә, әлегә хәтле мөнәсәбәтләр болай ук тирәнгә китәр дип уйланылмаган иде. Сәнгатьнең көченә, адәм балаларын ни рәвешле әвәрә итә алуына шаккатырсың дияргә генә кала. Һәм кайчандыр гасыр башында төсле музыка дигән хикмәтне уйлап чыгарган композитор Скрябинга, аның хыялларын тормышка ашырып, шушы ресторанда мөгъҗиза ясап куйган галим егетләргә рәхмәт укырга, бәлки рәнҗергәдер. Хәер, моңа мөнәсәбәтен Вилен үзе өчен ачыкламаган һәм ул хакта уйлап башын катырмый да иде. Шуннан соң алар бу ресторанга сирәк-мирәк килгәли торган булдылар. Бизәкле моңнарның дулкыны егетнең фәнни уйланулардан талган башын сафландырып, гамнәрен таратып җибәрә, чибәр кыз белән назланышу тәнгә көч өсти иде. Бу юлы да онытылырга, үзен гөнаһлы җирдән аерылгандай хис итәргә теләде ул. Менә таныш квартет чыгып, музыка кораллары янына җайлап урнашты. Ыспай егет микрофонны үзенә таба тартты. Түшәмдәге, дивар буйларындагы утлар әкренләп сүрелде, сүнде. Өстәлләрдәге шәмнәр генә янып калды. Көчле музыка башланды. Оркестр артындагы диварда якты нур тасмалары, шарлары, шакмаклары бишергә, куышырга, узышырга тотынды. Тик нишләптер йөрәк җилкенмәде. Бәгырьнең нечкә бер җире сыкранудан туктамады. Төсле музыкада әкияти серлелеген югалтып, үзенә бер фокус булып тоелды. Вилен бу тамашаның ничек ясалганын таныш егетләрдән сорашып белгән иде инде. Әллә шуңа микән? Серләр ачылгач, фокусларның кызыгы бетә шул инде ул. Заһидәгә күрсәтсәң шаккатыр иде дигән уй килде аңа. Бу ресторанга кергәне булды микән? Юктыр мөгаен. Рестораннарга йөри торганга охшамаган. Сорарга да җай чыкмады. Иң беренче итеп шушында алып килергә кирәк. Иреккә чыгу, биредә бәйрәм итәргә. Кызның күзләре гаҗәпләнүдән, сокланудан ничек сабыйларча түгәрәкләнеп ачыласы аермачык булып күз алдына килеп басты. Вилен аның үтә бер катлы, әйтерсең лә бөтен җанын төбенәчә ача торган карашын күргәндәй булды. Авыл җирендә кайбер инешләр шундый була. Саф су астындагы кым сырлары, вак балыклар, су төбендә уйнаган кояш тәңкәләре ялтырап күренеп тора.
Кинәт ул битенә салкын су бәргәндәй айнып китте. Булмаячак аңа ул күзләргә карау, алар төбендә уйнаган якты нурлар алышынуын, уйнавын, биюен күрү. Заһидәне онытырга кирәк. Ул керфекләрен күтәреп, каршысындагы Анфисага карады. Кыз сагаеп, күк күзләрен аңа төбәгән иде. Сораулы иде аның карашы, ялварулы иде. Бер мизгелгә Виленның күңелен кызгану хисе сызып узды. Анфиса белән аларның юллары вакытлыча гына кушылып алгандыр мөгаен. Сагынмый ул бу кызны, юксынмый, кирәксенми хәтта. Җай туры килгәндә, иптәшкә ярап тора, фәкать шул гына. Тиң түгел алар, тиң түгел. Тиң булмау гашыклар арасында калкып торган биек тау бит ул. Аның аркылы очып үтәр өчен мәхәббәт канатларының ай-һай киң һәм көчле булуы кирәк. Анфиса исә Виленның күңеленә андый канатлар үстерә алмады. Кыз үзе дә моны аңлый булса кирәк. Алар үзара мөнәсәбәтләр турында тирәнгә кереп сөйләшмиләр, очрашулар биргән татлы сәгатьләрне киләчәк турындагы уйлар ачысы белән агуламыйлар иде. Анфиса урындыгы аркасына элеп куйган зәңгәр сумкасыннан катыргы тартма чыгарып, озын, нәзек сигарет тартып алды. Нәни зажигалкасыннан шилт итеп ялкын теле чыгарып, ут элдерде. Официантка өстәлгә салатлар, шешәләр китереп куйды. Чәнечке пычакларны шудыргалады, аннары аракы шешәсен ак салфеткага урап тотты да кичкенә рюмкага салырга үрелде. Мин үзем, дип туктатты аны Вилен. Һәм зур бокалга башта яртылаш аракы, аннары күбекләнеп торган шешәдән шампанский куйды. Анфис аңа коты очып карады. Нишлисең син, Вилен? Эксперимент, диде Вилен. Химико-биологический. Химиклармы без, юкмы? Ә химик тәвәккәл булырга тиеш һәм батыр. Әйдәле, аю тотарлык кына. Аюы кайда соң аның? Ә каршындагысы? Мине тоту аю тотудан җиңелме әллә? Анфиса бокалыннан бер генә йотым кабып куймакчы иде дә, Вилен үрелеп, аны беләгеннән тотып алды. Яле, беренчесен төбенә кадәр әллә сагынмадыңмы мине? Анфиса аңа каршы тора алмады. Хәзер әйдә, бейбез. Вилен кызга ашарга ирек бирмичә, кулыннан тотып торгызды да зур залга, оркестр каршындагы бию мәйданчыгына, башка парлар арасына әйдәде. Кызның таныш һәм бик тә күндәм тәне буйсына гына түгел, нинди хәрәкәт ясалачагын алдан ук сизеп тоеп тора. Шуңа әзерләнә һәм егет белән бер тән кебек атлый, бөтерелә иде. Бәлки абзый чыннан да хаклыдыр дип уйлады Вилен. Хатыннарның кыяфәте төрле булса да, асыл җисеме бердер. Урыс әйтмешли, клин клином вышибают. Шийне ший белән бәреп чыгаралар. Бер кызны икенчесе белән алыштыру шул хәтле авыр эшмени. Кайсылар китапта укыганы бар аның. Бер адәм гомер иткән хатынын талак кылып, яшь кызга өйләнмәкче булган. Алдан бер галим кеше белән киңәшергә ният кылган бу. Теге абзый аны кимәдә йөреп килергә чакырган. Елганың ортасына җиткәч, әйткән моңа: "Кимәнең уң ягыннан сузылып, кулыңны суга батыр. Ә хәзер сул якка сузылып, шул ук кулыңны чылат. Аермасын сиздеңме?" дигән. "Юк", дип җавап биргән егет. Шундый ук су. Хатын кызның җисеме дә шундый ук, бер төсле, дип аңлатып биргән тәҗрибәле акыл иясе. Кимәнең сул ягындагы суны уң яктан акканы белән алыштырудан ни мәгънә табарсың икән? Татарда да бит, берне аерып, башкага өйләнгән ир турында шыр тили икән, бер хатынны икенчегә алыштырган дип сөйлиләр.
Бәлки, Виленга да хисләрен тыярга кирәктер. Заһидәне онытырга һәм Анфиса белән элекке мөнәсәбәтләрне дәвам итәргә. Ахыр чиктә, Заһидә каршында бурычлы түгел бит ул. Мөнәсәбәтләрнең тирәнгә киткәне юк. Нурлар биешә, моңнар чыңлый. Яшь егетнең бәрхет тавышы аларга үрелеп җырлый. Бик сагындым сине, бәгърем, өзелеп сагындым. Сине уйлап, 1000 кат яндым, 1000 кат кабындым. Сорыйм сине тулган айдан, сорыйм чулпаннан. Сөйгәнем дим кайда, нигә хәбәр юганнан. Шушы тылсым арасында алар икәү бер булып бетерелә. Менә җыр тынды һәм салават күпере сүнде. Парлар үз өстәлләренә тарала башладылар. Виленда Анфисаны җитәкләп, кече залга таба алып китте. Өстәл янына утыруга тагын бокалларны тутырды. Таң кызны көчләп диярлек эчерде. Анфиса тиз биреште. Күпмедер вакыт башын иеп утырганнан соң, турайып, елмаеп, Виленга өздереп карады. Аның караңгыланып киткән күз төпләрендә учак кабынгандай булды. Ул учак ымсындыра, чакыра иде. Утка очкан күбәләкләрне үзенә тарта торган көч бар иде аларда. Вилен керфектә какмый, шул утка текәлде. Һәм ялкын астында, күз төбендәге күмерләрдә бер тыелгысыз теләкне, тәннең тәкатьсезлеген, тотнаксыз нәфеснең чагылышын күрде. Шунда Виленның күз алдын томалап, Заһидәнең күз карашындагы балкыш чагылып узгандай булды. Нинди генә төсләр юк иде анда. Ихласлык, сафлык, ышаныч, өмет. Төсле музыкадагы кебек үк салават күперенең бөтен төсләре яктыра Заһидәнең нурлы күзләрендә. Анфисаның күзләрен исә гүяки кызыл томан сарган иде. Кинәт оркестр тагын уйнап җибәрде. Вилен сәхнәгә таба борылып карады. Анда оркестр артында да тоташ кызыл төс кенә булгана кебек күренде. Ул учы белән маңгаен уып куйды. Кесәсеннән кыйммәтле портмонесын алды да 3 кызыл йөзлекне тартып чыгарып, өстәлгә ташлады. Нишлисең син, Вилен? Башта бер фикер туды әле. Хәзер үк кәгазьгә теркәп куярга кирәк. Сау булып тор бүгенгә. Бүгенгә? Иртәгә? Иртәгәнең киләсе бар бит әле. Һәм ул биючеләр арасыннан бәргәләнеп, ашыгып, ишеккә таба китте. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Бер нәрсә уйлый башласаң, гөл шуны искә төшерә торган хәлләргә юлгасың. Кичен Мортаза үзенең аклы-каралы Рубин телевизорын кабызган иде. Тагын шәхес культы заманы турында тапшыру күрсәтә башладылар. КГБ системасының үзендә эшләгән бер адәм бик тәмләп, тәфсилләп СССР разведкасының эш ысуллары турында сөйләргә кереште. Ул чакта Советлар Союзыннан чит илләргә качып китүчеләр дә, тегеләр ягына күчкән разведчиклар да булган икән. Разведка шундыйларның кайберләрен юк итү өчен бик көчле, тиз тәэсир итүчән агулар кулланган икән. Әлбәттә инде бу эш сиздермичә, мыштым гына эшләнергә тиеш булган. Әйтик, урамдагы берәүгә каршы килгән узгынчының зонтигы төртелә. Очраклы хәл кебек бу. Ләкин шуннан соң озакта үтми, бу адәм егыла да җан тәслим кыла. Теге узгынчының зонтигы агулы булган икән. Телевизордан сөйләүче әкренләп андый агуларның кемнәр тарафыннан ничек ясалганына күчте. Мортаза шак катып, керфекләрен тибрәндерергә куркып,
экранга текәлде. «Бу өлкәдә эшләүче шундый бер профессор бар иде», – дип сөйләп китте экрандагы кеше. Карап торуга бер бөрешкән карт кебек кенә үзе. Әмма үз өлкәсендә бик зур галим иде. Иң куркыныч елларның огыларыннан да зәһәррәк матдәләрне шул ясады. Сынауларны да үзе үткәрә иде. Минем үземнең шундай очракка туры килгәнем булды. Төрмә камерасыннан бер мәхбүсне китерделәр. Профессор бик ягымлы, үз итеп аның хәл-әхвален сорашырга кереште. «Якынрак килегез әле, сөеклем», – диде. «Тыңлап карыйк. Пульсыгызны да үлчик». «Әйбәт, әйбәт». Аннары «Алай да сезгә бераз даваланмыйча булмас», – дип нәтиҗә чыгарып куйды. «Кайбер шикләр бар. Зурга киткәнче чарасын күрергә кирәк. Хәзер без сезгә бер укол ясап алырбыз. Аннан соң карарбыз», – дип, үз алдына сөйләнеп, уколын әсен мәхбүснең аркасына кадап талды. 15-20 минут үттеме юкмы, әле генә ярыйсы таза күренгән ир кеше күз алдында бөрешә башлады. Чырае күгәреп чыкты, сулышы кысылды һәм гөрс итеп идәнгә егылды. Мортаза сикереп торды да телевизорның төймәсенә басты. Тонган экранны утлы кылыч белән яргандай, аркылы сызык пәйда булды. Ул сүнәр алдыннан шулай кылана иде. Әмма хәзер бу күренеш шумлы бер мәгънәгә ия булып күренде. Егет ашыгып аягына кроссовкаларын киде дә урамга чыкты. Почмактагы киоскының киштәләрендә аракының төрлесе тезелеп тора иде. Акчасы иң арзанлы вермутка гына җитте. Кире кереп, булганчык кызыл сыекчаны чәй кружкасына тутырып салды. Җирәнүен басып, авызына куйды. Бераздан башны шул сыекчаның үзе кебек булганчык томан баскандай булды. Әмма минең бер ноктасы аяк калды. Моңа кадәр ул теге чакта әнисенә кадаган уколның огы булуына бик үк ышанып бетмәгән иде. Ләкин булган икән бит андый хәлләр. Чыннан да булган икән. Төн ничектер бәргәләнеп саташып узды. Иртәгесен заводка килүгә лабораторияга юнәлде ул. Химиклар химикларны белми калмас. Аңа Вилен Кончуровны табарга кирәк иде. Лабораториядә институтларны төрле елларда тамамлаган белгечләр эшли. Күпчелеге хатын-кызлар. Арада шактый өлкәннәр дә бар. Курсташларыгыз арасында Кончуров юк идеме дип сораштыра торгач, бер эше чыга башлагандай күренде. Андый егетне белгән ишеткән табылмады. Һәм моннан 20 еллар элек фәнни тикшеренү институтында эшләгән берәүне искә төшерделәр. Икенче көнне Мортазага телефонында китереп бирделәр. Яңа шәһәрдә яши икән, Анфиса Дмитриевна исемле. Телефоннан «Алло, тыңлыйм» дип карлыккан тавыш җавап бирде. Мортаза башта әллә ир кешеме дип тә уйлаган иде. Әйе, мин ул Анфиса Дмитриевна дигәч, эшнең нидә икәнлеге аңлашылды. Мәскәүдәге танылган артисткаларның да шактый шушындый. Тәмәкене күп пошкырту нәтиҗәсендә утырган тавыш белән сөйләшә. Ул Мортазаның кем икәнен, нинди максат белән очрашырга теләгәнен аңламый аптырап бетте. Мин ул институттан күптән киттем инде. Ондагылар белән элемтәм югалды. Кончуровның үзенә мөрәҗәгать итәргә кирәк сезгә дип кат-кат кабатлады. Шул ук вакытта ни сәбәптәндер телефон трубкасын куярга да ашыкмады. Мортазаны ризалатып булачагын аңлады. Беләсезме, бу бик тә мөһим мәсьәлә, диде ул. Кончуровка һәм минем әнигә кагылышы булган. Әниегезгә? Апаның тавышы тәмам пышылдауга күчте. Сезгә ничә яшь соң? 27 тулды. Алайса, сез бүген сәгать 7дә килә аласызмы? Безнең фатирның коды 735. Нәкъ билгеләнгән вакытта Мортаза яңа шәһәрнең үзәгендә зур парк янында урнашкан 6 катлы йортның домофонлы тимер ишеге төбендә
басып тора иде инде. Әйтелгән соннарны басуга, домофоннан таныш калын тавыш «Керегез» диде. Фатирның имәннән сырлап ясалган ишеге башкалардан аерылып тора иде. Май шүлмәгенең тышыннан билгеле диләр. Өйнең эче дә затлы җиһазланган булып чыкты. Иркен, алгы бүлмәнең диварларында ук үрмәле гөлләрнең сабаклары салынган. Эчке якта өстәл уртасындагы зур гына бәллүр вазга озын сабаклы гладиолуслар утыртылган иде. Ләкин барыннан да бигрәк хуҗабикә үзе сокландырды. Ул зур-зур тавыз кышлар чигелгән озын зәңгәр атлас халат кигән, салам төсле чәчләрен биек итеп баш түбәсенә өеп куйган. Күз тирәләре, кирфекләре нык буялган, иреннәре кызартылган, битенә мул итеп киршән ягылган. Фәкать салынып торган йомшак ияге генә олы кеше икәнлеген күрсәтеп тора иде. Ул чигүле чүәге белән Мортазага таба йомшак башмаклар шудырды. «Салыгыз кроссовкаларыгызны». Аннары бүлмәгә чакырды. Иркен бүлмә курчак өе кебек җыештырылган. Бар нәрсә әле генә кибеттән кайтартылган кебек, өр-яңа, керсез. Һәммәсе бар. Тик җылылык, ям җитми. Почмаклардан күңелне иза торган сагыш саркый кебек иде. «Рәхим итегез, сезгә кайда уңайлырак, дивандамы, кәнәфидәме?» дип сорады Анфиса. «Миңа урында уңайлырак». «Кофе эчәсезме?» «Юк, рәхмәт». Анфиса түгәрәк өстәлнең түр ягына тәрәзәгә арка белән утырды да, ментоловый дип язылган пачкадан бер сигарет алып авызына капты. Аны нәни ялтыравык зажигалка белән кабызды һәм пачканы Мортазага таба шудырды. «Тартасызмы?» «Рәхмәт». Мортаза хушислы сигаретны алды. Ашыкмый гына кабызды. «Ни генә димә, бергәләп тәмәке төтәтеп җибәрсәң, аралар җылынып киткәндәй була». Анфиса чәчәкле ваза артына посыбрак утырган да, кунакны бик җентекләп күзәтә иде шикелле. Менә ул тирән итеп көрсенде, нык итеп тәмәкесен суырды һәм төтенен түшәмгә өрде. «Димәк, сез Кончуров түгел», – диде аннары. Аның тавышында ниндидер җиңеләю, хәтта сөенеч чагылып узгандай булды. «Асанин мин», – диде Мортаза. «Сезгә бер соравым бар иде. Әниемнең язмышына кагылышлы. Аны студент чагында кулга алган булганнар». «Гафу итегез, нәрсә өчен?» «Сәяси эштә гаепләп. Төрмәдә аңа ниндидер укол кадаганнар, һәм ул авырган. Нәкъ шул чакта әни янына Вилен Кончуров дигән кеше килеп йөргән». «Бу хәлләр 69-нчы елның җәй башында булганмы?» Анфиса моны сораган кебек түгел, раслаган шикелле әйтте. Ул урыныннан торды да, тәрәзә янына барып, ишек алдына караганда әйтте. Йөзендә чалган кичерешләрне кунак егеткә күрсәтәсе килми иде аның. «Әйе, 69-нчы елны», – диде Мортаза. Бүлмәдә тынлык урнашты. Почмакта бигәеп утырган алтын телле зур сәгатьнең текелдәве генә ишетелеп торды. Бераздан Анфиса үзен кулга алды, күрәсең. Борылып, «Шулайдыр дип уйлаган идем», – диде. Ул кире урынына утырды һәм янә ваза артына посыбрак: «Сез соң миннән ни телисез?» – дип сорады. «Миңа шул уколның нинди икәнлеген белергә кирәк». «Гафу итегез, әниегезнең исәнлеге ничек?» «Ул юк инде, күптәннән». «Менә ничек?» «Теге чакта исән калган, ә соңыннан...» Төрмә табибәсе әйтүенчә, аны Вилен Кончуров коткарып калган. Даруын ул табып китергән». «Ах, менә ничек. Аңлашыла». Анфиса тагын да ныграк дулкынланып, тәрәзә яныннан урап килде. «Даруын Кончуров алып килгән, димәк, агуның да ниндилеген белгән», – диде Мортаза. «Ә ул сезнең институтта эшли торган булган». «Әйе, институт бер дип санала иде шул». Анфиса нәрсәгәдер тәвәккәлләгән шикелле, вазаны читкәрәк шудырып, Мортазага
текәлеп карады. Әлбәттә, сезнең бу хакта белергә тулы хакыгыз бар, диде. Әйе, без Вилен Кончуров белән бер институтта эшләдек. Шактый якын дуслар да идек шикелле. Ләкин институт тыштан караганда гына бер бөтен иде. Асылда анда бер-берсенә мөнәсәбәте булмаган ике фәнни оешма яшәп килде. Хөкүмәт өчен иң мөһиме булып профессор Федор Кузьмич Рассекаев җитәкчелегендәге беренче бүлек саналды. Ул бүлеккә теләсә кемне алмыйлар иде. Шуны белеп торыгыз. Галимнәрнең дә каймагы җыелган иде анда. Алар нинди тикшеренүләр алып барды соң? Сез моны андагылардан гайре кем дә булса белгәндер дип уйлыйсызмы әллә? Энекәш, дәүләт сиренең ни икәнен аңламый түгелсездер. Шулай да дигәненә килсәк, һәм аның сезгә турдан-туры кагылышы булмаганын исәпкә алсак, мин фәкать шуны гына әйтә алам. Беренче бүлек КГБ белән нык бәйләнешле булып, аларның заказын үти иде. Беренче чиратта разведка заказын. Разведкага нәрсә кирәк? Мортазаның күз алдыннан алдагы кичне телевизордан күргән тапшыру чагылып үткәндәй булды. Теге агу сынаган Галим Рассекаев түгел иде микән? Бик көчле агулардыр бәлки, дип җавап бирде ул Анфисаның соравына. Без дә менә шундый фаразлар белән тукланып яшәдек. Шунлыктан әниегезнең ул чакта исән калуы үзе бер могҗиза. Һәм бу могҗизаны талантлы галим Кончуров ясаган дияргә генә кала. Гений иде шул ул. Үз өлкәсендә юл ярып баручылардан иде. Мортаза исә үзенекен уйлап утыра иде. Нинди ерткычлык, диде ул үз алдына. Моның өчен аларны хөкем итәргә кирәк иде. Анфиса яна урыныннан торып, бүлмә буйлап әрле-бирле йөренә башлады. Нәрсә өчен хөкем итәргә? Яңа ачыш ясаган өченме? Алар ясаган препарат ул фәкать химик яисә фармакологик бер матдә генә. Хикмәт аның кем кулына эләгүендә һәм ничек, нинди максатларда кулланылуында. Фәнни ачышлар шул ук үткен балта кебек. Була аны яхшыга файдаланып, була яманга. Дөньяда иң дәһшәтле водород бомбасын кем уйлап чыгарган? Академик Сахаров. Оның бомбасын яңа җир дигән атауда сынап карар алдыннан галимнәр шактый шиккә төшкәннәр. Чөнки җир шары урталай ярылмагай дигән куркыныч туган. Аны сынаганда, беләсезме, күпме кеше нурланыш алган. Ләкин Сахаровны берәү дә ерткыч дип күз алдына китерми, кирсенчә. Кеше хокукларын яклаучы буларак Нобель премиясе алган даһи ул. Асын Нобель үзе, аның да иң зур ачышы динамит бит. Бик катлаулы мәсьәлә бу. Анфиса буларны Мортазадан бигрәк үз-үзен ышандыру өчен сөйли иде шикелле. Бу хакта ул мөгаен күп уйланган иде. Вилен Кончуровны аклыйсы килә иде аның, һәм моның өчен тулы бер фәлсәфә булдырган иде. Әмма болай фикерләү аның үзенә үк какшау тоела. Ышанычын ныгыту өчен аңа теләктәшләр кирәк иде. Мортаза хуш исле булса да, тәмсез тоелган сигаретны сирәк кенә суыргалап, дәшми утыруында булды. Гаделсезлекләрне, җинаятьчеләрне аклар өчен нинди генә фәлсәфәләр кырмый кайберәүләр дип уйлады ул ачынып. Ә безгә, әнием белән миңа нинди урын бирелә инде бу фәлсәфәдә? Тәҗрибә ясар өчен, экспериментлар үткәрү өчен генә кирәкле җан ияләре белән рәттәнме? Сезнеңчә, иң талантлы галимнәр фәнни юлларын иблискә хезмәт итүдән башлый булып чыга түгелме, дип сорады Мортаза. Фәнни ачыш ясыйм дип, минем әниемне агуларга ни хакы булган аның? Ничек сез шуны аклый аласыз? Гафу итегез, ә сез үзегез? Мин үзем? Сез мин эшләгән өлкә белән кызыксынасызмы? Миңа Ходай зур талант бирмәгән, кызганычка каршы.
Мен ул чакта гади лаборант идем. Аннары аспирантурада укыдым, кандидатлык диссертациясе якладым. Без прикладной эшләр белән шөгыльләндек. Мисалга, янгын сүндерүчеләр өчен ут капмый торган киемнәр ясадык. Безнең костюмнар бик югары температураларга ифрат чыдам. Иссене үткәрмиләр. Дөньяда иң яхшылардан диләр. Котлыйм, диде Мортаза, һәм төпчеген бәллүр күл савытына нык итеп басып сүндерде. Мин сездән тагын бер нәрсә хакында сорар идем. Әгәр җавап бирә алсам, беренче бүлектә ясалган матдәләр, алар кеше тәнендә күпме вакыт саклана икән һәм ни дәрәҗәдә? О, анысын беркем дә әйтә алмый. Бу өлкәдә эш башланмаган дияргә була. Шул беренче бүлектәге бер лаборант кыз ялгыш кул аркасына иприт тамызган булган. Иприт бит ул әллә кайчаннан мәгълүм матдә. Һәм ул чакта ук бик гади кебек тоела иде. Лабораториядә һәммәсе кул астында бит инде. Шундук дезинфекция ясаганнар, барлык тиешле чараларны күргәннәр. Җәрәхәт барлыкка килгән булса да, дәвалый торгач төзәлгән. Әмма Анфиса Мортазага текәлеп тынып калды. Егетнең өчен шумлану хисе баскандай булды. Шуннан нәрсә? Бер елдан ул кыз тапты. Кызының кулында, нәкъ шул урында, кап-кара миңе бар иде. Гомере буе күзәтү астында тора. Андый-мондый хәл килеп чыкмагай дип куркалар. Мортаза урыныннан торып басты. Вилен Кончуровның үзен берәр ничек табып булмас микән дип сорады ул. Германиядә яши бит ул. Шул чакта ук чит илләргә чыгу турында хыяллана иде. Шикләр ачылу белән китте дә барды. Гаиләсе белән бергә китте. Биргә кайтса да, сирәк кайтадыр. Һәр хәлдә соңгы елларда ишетелгәне юк. Бик кыйммәтле препарат уйлап чыгарган бит ул. Бәлки, ишеткәнсездер дә. Ике төрле вариантта чыгарыла. Ирләр һәм хатын-кызлар өчен. Вика Ян һәм Вика Ин дип атала. Кирәксенгән танышларыгыз булса, тәкъдим итә аласыз. Бик яхшы диләр, бөтен дөньяда тарала. Бездә аның белән махсус фирма шөгыльләнә. Хәзерге вакытта үзегез беләсез, дарулар белән сәүдә итү иң табышлы эш бит ул. Бигрәк тә безнең илдә. Күпме агу эшләп чыгарылды, күпме атом бомбалары сыналды. Берсе дә эссез үтми, һәммәсе күпләргә тәэсир итә. Ходай сезне андый җирләрдән ерак йөртә күрсен берүк. Анфиса тирән итеп көрсенеп куйды. Талантлы, көчле кеше бер кайчанда, бер кайда да югалып калмый шул диде. Бездәге Вика фирмасының да эшләре гөрләп бара диләр. Әгәр теләсәгез, Кончуровлар турында шуннан белешеп була. Фирманың җитәкчесе Кончуров бит. Мортаза дәрт итеп сискәнеп куйды. Анфиса моны сизмәде. Тәмәке төтенен өскә өреп, карашын шуңа төбәгән иде. Марат Кончуров дип дәвам итте аннары. Вилен Кончуровның улы. Аның офисы беләсезме кайда? Һәм Анфиса иске шәһәрнең үзәктәге аулак бер тыкрыгын атады. Телефоннарын белмисезме дип сорады Мортаза. Юк шул, минем аларга эшем төшкәне юк. Аны белешү кыен түгел бит. Мәгълүм фирма. Мортаза рәхмәт әйтеп, урыныннан кузгалды. Ишек төбендә Анфиса ничектер эчке бер тетрәнүдән сынып киткән тавыш белән: "Ә беләсезме, сезнең әниегез бик бәхетле булган", диде. Иртә китүе кызганыч әлбәттә, әмма Ходай биргән гомере эчендә бәхетнең зурысын татыган кеше ул. "Сез минем әнине белә идегезме әллә?" дип хайран калып сорады Мортаза. "Күзгә күз очрашкан булмады, әмма без хатын-кызлар бит", дип җөмләсен икеле-микеле тәмамлап куйды Анфиса. "Сез аның башыннан ниләр узганын күз алдына да китермисез.
Анфиса башын иеп, серле көлемсерәде. Аннары, гадәттәнчә үз алдына уйлангандай: «Адәм баласы, бигрәк тә хатын-кыз, дөньяга нәрсә өчен килә дип уйлыйсыз?» диде. Бу җирдә иң төп вазифасы нинди аның? Ул башын күтәрде дә, сөрмә тартылган керфекләр арасыннан күк күзләре белән Мортазага текәлеп карады. Сөяр сөелер өчен һәм баласын назлап иркәләр өчен килә ул җиһанга. Ә сезнең әниегез боларның барысын да татыды, тиешле вазифасын үтәде, сөйде, сөелде. Сөйгәне егет солтаны иде. Андый тагын кем бар икән? Бала тапкан синең әниең, чибәр, көчле ул үстергән. Хатын-кыз өчен бәхетнең зурысы менә шул инде. Анфиса шунда сүзен өзде дә: «Сау булыгыз, уңышлар телим» дип, фатирындагы сагышлы ялгызлык кочагына кереп бикләнде. Мортаза тагын табышмак алдында калды. Анфиса әйткәннәренең чын мәгънәсенә төшенү җиңел түгел иде. Әмма бер нәрсә бик яхшы аңлашылды. Бу чибәр апа аның әнисеннән көнләшкән һәм бу хис әлегә хәтле сүрелмәгән иде. Заманында Заһидә бөтенләй уйламыйча, белмичә, Анфисаның бәхетен җимерде. Вирен исемле егет солтанының йөрәк түреннән аны чигендереп, мәхәббәт тәхетенә үзе менеп утырды. Дөрес, моның өчен ул бик кыйбат түләде. Әмма чын гашыйклар хак белән санашамыни? Анфиса да бәясеннән тормаган булыр иде. Әмма аңа түләү мөмкинлеге бирелмәде. Хатын-кызның йөрәге сизгер. Теге чакта Виленның ни сәбәпле рестораннан кинәт чыгып киткәнен аңлады ул. Башына килгән фикерен язып кую сылтау гына иде. Онытмаска дигәнеңне өстәлдәге салфеткага да сызгалап куярга була. Хикмәт бөтенләй бүтәндә, егетнең башка берәүне юксынуында, сагынуында иде. Анфиса Виленны шактый ук җилбәзәккә саный иде. Шуңа күрә күңелене рәнҗесә дә үткәреп җибәрергә тырышты. Сабыр итте, көтте. Егеткә кире әйләнеп кайтыр дип өмет итте. Әмма өметләр акланмады. Дөрес, алар институт ишеге төбендә кайчакта кара-каршы килгәлиләр иде. Әмма Вилен туктамый гына сәлам биреп узып китә торган булды. Кайсы гына кызның йөрәге моңа түзәр икән. Ләкин чыдамый кая барасың? Анфиса таныш белешләр аркылы егетнең күңеленә кем киреп урнашканын белергә тырышты. Бераздан колактан колакка йөри торгач, аңа күңелсез хәбәр килеп иреште. Вирен түзә алмаган, эш серләрен кайсыдыр бер дустына шишкән. Төрмәгә эксперимент үткәрергә баргач, ялгышлык белән кулга алынган Заһидә исемле студентка белән очрашуы аңа үлеп гашыйк булуы турында сөйләгән икән. Бу хакта ишеткәч, Анфисаның күңелен көнләшү тойгысы биләп алды. Ах, шул мәгъбүс кыз урынында булсаң икән дигән уй башыннан китмәде. Ләкин әгәр чыннан да ул Заһидә язмышына дучар булып, караңгы, салкын таш тартмага ябылса, үз хәлен онытып, сөйгәне өчен генә сызланыр иде микән? Бәхет булыр идеме бу аның өчен, әллә ачы фаҗигамы? Әмма Заһидә үзе турында уйламады. Фәкать Вилен өчен генә янды, кийде. Ник килми ул? Ни булган? Ачыгыз ишекне. Бер генә сорауга җавап бирегез. Сөйгәнем хакында бер авыз сүз генә әйтегез. Кайда ул? Ни хәлдә? Аның бер туктаусыз тикшерүче белән очрашуны таләп итүен, чамасыз бәргәләнеп, камерадашларының да күңелен ургытып торуын төрмә җитәкчеләре Сидоровка һәр даим ирештереп тордылар билгеле. Әмма Антон Никитич аны чакырырга кушмады. Чөнки үзе аптырашта иде. Сабый күңелле, шунлыктан дөньяның рәтен белмәгән бу бер катлы бала белән бик җитди сөйләшергә, алай гына түгел, карашларын үзгәртергә кирәк иде. Ләкин чамасыз гасабиланган,
Шығырдан шыққан кеше белән җитди мәсьәләләр турында фикер алышып буламыни? Кадерматованың надзирательга һөҗүм итүе һәм шуның өчен 5 тәүлеккә карцерга утыртылуы турында белгәч, Сидоров тынычланып киткәндәй булды. Анда беренче ләккән кеше үзгәрми калмый. Бу шәшби дә бераз дөньяның рәтенә төшенер, телен тыярга кирәклеген ниһаять аңлар. Оннан шул гына таләп ителә дә бит инде. Яшьләр арасында кирәкмәгән сүз торатып йөрерлек булмасын. Чөнки андый сүзләр бик куркыныч нәрсә бит ул. Эссе җәйдә урман торфына капкан ут кебек. Янган торфны сүндереп тә буладыр. Һәм утлы сүзнең кигән эзе бер кайчан бетми, юкка чыкмый. Иминлек саклау системасын мондый уттан саклау өчен бөтен чаралар яхшы. Шәүшәләк кызга 5 тәүлек карцерда утыру җитәр. Ул аннан күндәмләнеп, ихтыяры сынып чыгар. Шуннан соң аның белән ашыкмыйча, ипләп кенә сөйләшергә мөмкин булыр. Бар белгән ишеткәнеңне бөтен дөньяга сибеп йөрергә ярамаганын яхшылап аңлатырга. Алай гына түгел, гомер онытмаслык итеп, кызга тимер белән бәгыренә уеп куйганда итәргә. Шуннан соң, монда булганымны, биредә сөйләшкәннәрне сер итеп саклаячакмын дип, имзасын аласың да 4 ягын кыйбла, кызыкай. Аның ише максималистлар дөрестлек артыннан куалар. Әмма биргән вәгъдәләрен бер кайчанда бозмыйлар. Институтына студентыгыз сессия вакытында бездә булды. Әмма аның гаибе юк. Имтиханнарын көз көне тапшырырга рөхсәт итүегезне үтенәбез дип язу да юлларга кирәк булыр. Укысын, кеше булсын. Шушындый катгый бер карарга килгәннән соң, Сидоров Кадерматованың делосын өстәл тартмасының эченәрәк шудырган иде. Бармаклары шытырдавык пакетка төртелде. Кадерматовага дигән күчтәнәш һаман шунда ята икән әле. Хәер, шулай булмыйсың. Тәртип бозган мәхбүскә күчтәнәш ташыйлар димени. Җитмәсә, шампанский да кушып. Ходай язмаганны. Кеше Кончуров әйләнеп килә күрмәсен тагын дип уйлап куйды тикшерүче. Бөтенесен бозып ыргытачак. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Антон Никитичның күңеле дөрес сизде. Вирен һич тә тынмаган, ул нишләргә белми бәргәләнә иде. Сабыр төбе сары алтын дип кем әйткән анда? Бу мәкальне уйлап чыгарган кеше таш күңелле булгандыр, сөя белмәгәндер. Мәхәббәт утында дөрләп янган йөрәк күпме түзә ала? Түзмәде түгел Вилен, түзде. 5 көн буе томан эчендәгедәй йөрде. Көннәрен мингерәгән хәлдә лабораториядә айкалды. Кичләрен ялгыз фатирында телевизор карап утырды. Һәм бер кайчан булмаганча ялгызы гына эчте, тартты. Вакыт узган саен йөрәкнең янулары әкренләп кимергә, сызлануы басылырга тиеш иде. Ул торган саен ныграк әрнеде. Күңел Заһидә янына ашкынудан туктамады. Бу аны күрәсе килү, кочакка алып назлау-назлану, аның җырга тиң сөйләгәнен ишетү теләге генә түгел. Бу аның өчен борчылып яну иде. Хәлләре ничек икән? Зарыгып көтәм икән? Үпкәләдем икән? Әрнеп елыйм икән? Кызган башка торган саен куркынычрак уйлар килә иде. Бәлки препаратның тәэсире соңрак килеп чыккандыр да, Заһидә ширләп киткәндер. Табиблар аны ничек даваларга белмидер. Препаратка каршы дару да юк бит аларда. Асрарга куркалардыр. Дәүләт сиренә бәйләй бер бит ул. Бәлки ул үлгәндер дә инде. Абзасы бу хакта белгәнгә күрә, Виренне анда барудан тыймады микән?
Нишләргә? Полковникка барып булмый, бердән-бер өмет профессорда иде. Вилен таң атканын көч-хәл белән көтеп алды. Профессор эшкә килгәндә ишек төбендә шәкертен күргәч, гаҗәпләнеп куйды. Егеткәйнең соңга кала торган гадәте бар. Рассекаев үзе исә һәрвакыт ярты сәгать алдан килә торган иде. Аннан да бигрәк, профессорны күрүгә Виленның төсе үзгәреп китүе күзгә бәрелде. Хәерле иртә, Федор Кузьмич. Исәнмесез, Вилен Шәяхмәтович? Саумысыз? Иртәләгәнсез бүген. Төшегездә берәр ачыш ясап, Эврика дип уяндыгызмы әллә? Профессор, минем сезгә бик ашыгыч үтенечем бар иде. Тыңлыйм, коллега. Хәтерләсәгез, соңгы эксперимент вакытында бер юлы 2 препарат сыналды. Бүген нәкъ 10 көн мин сездән ул авыруга күз салуыгызны теләр идем. Әйе, шактый кызыклы очрак, диде профессор уйланып. Ондагы табибларның күзәтүе генә сезне канәгатьләндермиме? Вилен гасабиланып көлеп куйды. Федор Кузьмич, сез безне шулай өйрәттегез бит. Үз күзеңә һәм үз кулыңа гына ышанырга кирәк. Аннары минем өчен сезнең караш, сезнең фикер бик мөһим. Бу бит уникаль очрак. Егет моны шул хәтле хисләнеп, ялвару һәм таләпчәнлек белән әйтте ки, профессорның йөрәге тибрәлми кала алмады. Шәкертенең мәхбус кыз белән үзара мөнәсәбәтләреннән бихәбәр булганлыктан, Рассекаев Виленның бу хәтле үзгәләнүен фәнгә бирелгәнлек, чын иҗат кешесенә илһам килгәндә генә була торган рухлану билгесе дип кабул итте. Моны хупларга гына кирәк иде, әлбәттә. Дөрес, аның хәтерендә полковник Кончуров белән булган соңгы очрашу чагылып узды узуын. Ләкин КГБның фән әһелләренең башына басып йөрүенә дә бер чама булырга тиештер, ләбаса. Кыскасы, профессор полковникны шеметеп алырга каршы түгел иде. Һәм ул тәвәккәлләде. Сез кайчан бармакчысың анда? Куаныштан Виленның йөзе алланып чыкты. Хәзер үк мөмкинме, профессор? Федор Кузьмич сәгатенә карап алды. Хәзер дисезме? 9-га кадәр булса гына, аннары барасы җирем бар. Өлгерәбез, профессор, өлгерәбез. Сезнең бер күз салуыгыз җитә. Ярый, хәзер шалтыратып әйтик тә, кузгалырбыз. Профессорга даими пропуск бирелгән. Ул үзе белән бер-ике коллегасын да алып барала. Тик кайчан, кая барасын һәм үзе белән ничә кеше буласын алдан хәбәр итәргә тиеш иде. Ул бүлмәсенә телефоннан шалтыратырга юнәлде. Тикшерү идарәсеннән профессор киләсен әйтеп шалтыраткач, Сидоровның мие түнеп китте. Кадермәтова карцерда утыра, ләбаса. Кешегә күрсәтерлеге калган микән? Бәлки аны карцерга ябу хата булгандыр. Секретный бүлекнең тикшерүләренә зыян салуда гаепләмәгәйләре тагын. Ул ашыгып телефон трубкасына ябышты. Тиз арада мәхбүсне карцердан чыгарсыннар, әдәм рәтенә кертсеннәр. Мунча керт, дип кычкырды ул, сулышына кабып, надзиратель хатынга. Матри, исле сабын белән юындыр. Аның анда хушбуе бар иде, сипсен. Ярты сәгатьтән кызарып пешкән алма кебек минем каршымда басып торсын. Комиссия килде монда. Су эчертергә онытма, капкалап талсын бераз. Озак та үтмәде. Аскы ишектәге постовой профессор Рассекаев белән аның ярдәмчесе Кончуров килгәнлеген хәбәр итте. Кончуров шул гына җитмәгән иде. Чакырылмаган кунакларны каршы алганда Сидоров ни эшләргә белмәде. Урындыкларны әле тегендә, әле монда күчереп маташты, өстәлен сыпыргалады. Киләсегезне әле генә хәбәр иттеләр. Кадермәтова мунчага кергән икән. Хәзер китереп җиткерерләр. Әз генә сабыр итик инде. Вакыт уздыру өчен нидер сөйләшергә кирәк иде. Ләкин уртак сүз табылмады. Гәп ялганмады. Мондый җирдә эшләүчеләр шушындый буладыр инде, дип уйлады Вилен. Тикшерүченең
сирәгәйгән көлсү чәчен, озын-озын буразналар сузылып төшкән карасу какча яңакларын, тәмәкедән күгәреп беткән сирәк тешләрен, таушалган килешсез, арзанлы пинжәген күздән кичереп. Урамда булса, моны теләсә кем тибеп китә ала югыйсә. Ләкин аның кулына килеп капсаңмы, алыптай баһадирлар да бөгелеп төшәдер. Сидоров исә каршындагы егетнең уй сөрешен чамалый иде. Банка дип уйлады ул үз чиратында. Минем кебек гадәти крестьян гаиләсендә үссәң һәм абыең да КГБ полковнигы булмаса, кай тирәләрдә йөрер идең икән? Рәшәткәле тәрәзәнең тузанлы пыялалары аша үтеп кергән кояш нурлары да бүлмәгә кот кертә алмый. Бу икәүнең күзеннән, йөзеннән саркыган салкынлык күңелне күшектерә кебек иде. Исәнмесез? Һәммәсе сискәнеп ишеккә таба борылдылар. Заһидәгә бер күз салуга Вилен күңеле дөрес сизгәнлеген аңлады. Кызның кыяфәте сәер иде. Төссезләнгән хастахана халаты кигән, башына яулык урынына кашларын каплап диярлек зур ак марле кисәге ураган. Дөрес, куаныштан ычкынланган күзләренең карашы, йөзенең балкышы бөтен игътибарны шундук үзенә тартты. Әмма егетнең борчылуы таралмады. Ул сикереп торды да кызның башыннан марлены тартып алды. Заһидәнең юеш кара чәчләре астыннан маңгае күпреп тора. Күз төпләре, борын тирәләре шешенеп күгәреп чыккан иде. Кем кыйнады диде. Шашар дәрәҗәдә гаҗәпләнеп Билен. Кыйнаган? Камерада үзара сугышканнардыр. Товаркалары тыңгы бирми дип зарланган иде дип торып басты Сидоров. Юк, беркем тимәде, диде елмаеп Заһидә. Тоеп егылдым. Юңгыш кырыена бәрелдем. Дөресен әйтәсеңме? Чынлап үзеңме? Бәлки сине әйтмә дип куркытканнардыр. Нус, коллега дип якынрак килде профессор. Күреп торам, гомумән алганда туташның кәефе начар түгел. Ә бу тирәдәгеләренә килгәндә, ул читтән генә кулы белән Заһидәнең битенә ишарәләде. Аларын сез биредәге табиблар белән бергәләп тикшерерсез. Миңа исә саубуллашырга рөхсәт итегез. Ашыгам. Аны заткач, тикшерүченең өстеннән тау төшкәндәй булды. Виленнең үзен генә киләү читен булмаячак иде. Менә монда сезнең күчтәнешләрегез дә шул килеш тора бит әле дип, өстәл тартмасыннан таныш төргәкне тартып чыгарды Сидоров. Сез аны моңарчы тапшырмадыгызмыни? Сез передачага хәмер куярга ярамаганын белмидегезмени? Аны ничек камерага бирәсең? Монда кеше күрмәгәндә рөхсәт менә. 1 сәгать вакыт сезгә. Һәм тикшерүче егетнең күңеле йомшаганны сизеп, җиңел сулап чыгып китте. Аның артыннан ишек ябылганны да көтеп тормыйча, Вилен Заһидәне кочагына алды. Кыз бөтен тәне белән аңа сеңде. Син исән дип пышылдады ул, хушыннан язар дәрәҗәгә җитеп. Сине кулга алмаганнар. Кем әйтте сиңа алай дип? Ни өчен кулга алсыннар мине? Минем өчен гаепләгәннәрдер дип котымышты, син иректә икәнсең. Синең өчен минем ничек курыкканымны белсәң иде. Ниләр генә уйлап бетермәдем. Әллә чыннан да камерада кыерсыталармы үзеңне? Син дөресен әйт, башкасына күчертермен. Юк, чыннан да мин үзем. Ләкин бу кадәр. Мин синең белән очраштыруларын таләп иттем. Ишекне шакылдатканда башымны бәргәнемне сизмәгәнмен. Кечер мине. Кечер. Пропускымны алдылар, кертмәделәр. Вилен Заһидәне өстәл янына илтеп утыртты да букчаны бушата башлады. Безгә дә бер бәйрәм булырга тиештер бит. Хәзер шампан ачабыз. Заһидә сискәнеп, аның кулына ябышты. Кирәкми. Ачма. Аның хәтерендә кинәт язгы кич, авызыннан тәмәке һәм хәмер сасысы бөркелгән берәүнең сулышны кисеп, тәнне җәберләп ябышканы чагылып узды. Ләкин бу минутта ул хакта сөйгәненә сөйләп,
бәхет күген болытлыйсы килмәде. Йөзем суыгына бит ул. Бәйрәм икән бәйрәм булсын, диде гаҗәпләнеп Вилен. Исен яратмыйм, диде Заһидә. Булсаң да булырсың икән. Виленнең күңеленә наз тулды. Ул саклык белән, йомшак итеп, Заһидәне кочагына алды. Алар туктаусыз сөйләштеләр. Сүзләр буталчык, ләкин моның әһәмияте юк, чөнки күңелләр бер дулкында тирбәлә иде. Мин сагындым сине. Üzülеп сагындым, диде Виленнең битен сулышы белән өтеп Заһидә. Мин үз-үземә ант иттем, синеке генә булырга. Тик син миңа әйт кенә, бу минуттан син минем хатыным диген. Хәләл ярың булыйм. Әйе, син минеке, мин синеке, диде зиһенен кайнар томан сарган Вилен. Бүген безнең туебыз. Һәм кызның шешенке битеннән башлап муенын, сабыйларча чиста тәнен, күкрәкләрен, уймактай кендеген үбәргә тотынды. Баштарак Заһидә оялды, кыенсынды. Үзе дә аңламастан берәр ишарә белән Виленнең гайрәтен чигермәгәйем дип тартынды. Әмма тәнне салкынайта, акылны айныта торган бу тойгыдан егетнең ихлас кайнарлыгы арындырды. Заһидә җан сөйгәненең ихтыярына буйсынды. Бөтен вөҗүденә татлы, шул ук вакытта утлы агым бәреп кергәндәй булды. Без мәңгегә бергә, дип, җан сөйгәненең колагына пышылдады ул. Син минем хатыным, диде Вилен. Белеп тор, шушы минуттан син Кончурова. Киткәндә Вилен ачылмаган шампан шешәсен тикшерүчегә күчтәнәч итеп бирде. Һәм салпы ягына салам кыстырырга кирәк тапты. Сез бик яхшы тикшерүче, Антон Никитич, диде. Мин тиешле урында бу хакта әйтми калмам. Тик моннан ары бәрелү, сугылулар була күрмәсен иде. Аңлагыз, Заһидә минем өчен бик кадерле кеше, һәм сүзе үтемлерәк булсын өчен дип өстәп куйды. Хатыным ул минем. Тикшерүче сискәнеп китте. Әмма мәсьәләнең аслын шундук аңлап алды. Калын пыялалы күзлеген почмакка таба борган килеш, хуплаган сыман итеп, ияген каккалады. Бераз вакыт сүз таба алмый торганнан соң, без хәзер аны Кончурова дип беликмени инде, дип сорады. Шулай дип белегез. Шушы арада без моны рәсмиләштерәчәкбез. Димәк, ул биредә озак тормастыр бит инде. Сезнең яктан да ярдәм булса, тиз чыгар ул моннан. Безгә калганы барысы да тәртиптә булыр, дип мыгырданды Сидоров. Ләкин асылда, тикшерүче аңлавынча, биредә бернинди тәртип юклыгы ярылып ята иде. Нинди хатын булсын ул? Фамилиясе башка, үзе кыз кеше. Һәр хәлдә бирегә кергәндә гыйффәтле иде. Чырайларыннан күренеп тора. Булган монда хәлләр. Ләкин акылы булган кеше бу хакта кычкырып йөри димени? Гыйшыктан мие түнгән түгелме бу егетнең? Мәгъшуклар белән юлын кисешмәсен дип уйлап куйды Сидоров. Үзләре генә әвәрә булсалар бер хәл иде. Башкаларның эшен бутап ташлый алар кайчакта. Бүлмәмнән очрашу урыны ясап, бик хаталандым ахрысы, дип пошынды Сидоров. Үзенең кочагына чак сыя торган хәләл җефете Юан Верага бер генә тапкырда хыянәт итмәгән номуслы ир буларак, эш урынында әкеш-мәкеш килүчеләргә нәфрәт белән карый иде ул. Кончуровлардан коты очып курыкканга күрә генә икәүдән икәү очраштырган иде ул аларны. Хәзер ни булыр инде? Хәлбуки полковникның ни әйтерен дә, әнесенең тагын ниләр кыланырын да белеп булмый. Һәр хәлдә өлкән Кончуров кешесенең гамәлләренә мөһер сугып утырмаячак. Монысы көн кебек ачык. Әгәр энекәше килеп, мин мәхбус кызны хатынлыкка алам, без аның белән тикшерүче бүлмәсендә зифаф кеше ясадык инде дип әйтсәме, әйтер дә, тәмам шашкан бит. Ул чакта таякның авыр башы Сидоровка төшәсен көт тә тор. Әйе, эшләр хәтәр иде. Мондый чакта полковникка үзең бару хәерлерәк булыр дигән карарга килде ул.
Кончуров аны шул көнне үк кабул итте. Дөрес, кочак җәеп каршы алмады үзе. Чырае кырыс, күз карашы караңгы иде. Утырырга тәкъдим итүне дә кирәк санамады. Мин сезгә бурычымны үтәү йөзеннән килдем, диде Сидоров сәлам биргәннән соң. Кончуровлар гаиләсенә кагылышлы мәсьәләләрне сезгә ирештереп тору тиеш дип саныйм. Тиеш дип саныйсың икән, әйт, диде полковник корыгына. Сүз Кадермәтова турында бара. Кичә миңа аның фамилиясе үзгәргән, хәзер ул Кончурова дип әйттеләр. Нәрсә? Нинди Кадермәтова? Касыймның чырайына шиксез гаҗәпләнү бәреп чыкты. Нинди Кончурова? Сез белмисезмени? Бу гаҗәп. Сезнең энегез Вилен кичә безгә Кадермәтова минем хатыным дип игълан итте. Һәм аның тиздән иреккә чыгарылачагын әйтте. Антон Никитич бу сүзләрнең кайда, ничек әйтелгәнен аңлатып тормады. Бәхеткә, Касыйм да аны-моны сораштырмады, чөнки әле генә ишеткән яңалыктан уйлары буталып киткән иде. Ул урыныннан торып, гадәтенчә тәрәзә янына барып басты. Тикшерүчегә аның кыска итеп кыркылган нык арт чүмече, таза муены гына күренеп калды. Хәзер сез нишләмәкче инде, дип сорады ул, башын бормый гына. Эшне судка җиткермәү өчен мөмкинлекләр табарга була, диде тикшерүче. Тик бераз вакыт кирәк булачак. Кызның үзенә дә кайбер нәрсәләрне аңлатасы бар. Тынлык урнашты. Сидоровның ишенә шум төште. Ниһаять, полковник борылды да өстәл янына килеп басты. Аның ак чыраенда тәвәккәллек чагылды. Менә болай, диде ул катгый тавыш белән. Ул хатынны мөмкин кадәр ераккарак озатырга кирәк. Һәм тиз арада. Ләкин моны суд. Суд аны бер нинди дә сәяси статья белән түгел, уголовный статья белән хөкем итәр. Шулай бит? Ләкин ничек? Аны сиңа мин әйтергә тиешмени. Тап гаибен, тап статьясын. Бу шәһәрдә изе булмасын һәм гомере буе әйләнеп кайтмаслык ит. Ләкин аны күп елга утыртырга, нигә утыртырга? Сөргөнгә озатсыннар. Казакъстанга, Семипалатинский тирәләренә. Сидоровның җилкәсеннән тау төшкәндәй булды. Четерекле хәлдән булай ансат котылуына шиксез шат иде ул. Статьядан эш тормас анысы. Кешесен генә эләктерергә кирәк, статьясы табылыр дигәннәре хак бит. Аннары бу Кадермәтова белән баш катырып торасы да юк. Надзирательләрдән режимны бозды, тәртип саклауга куелган кешеләргә каршылык күрсәтте дип, хулиганлыкта гаепләп, яздырып кына алырга кирәк. Гаепләнүченең мондый гамәлләре һичшиксез гаебен тирәнәйтүче дәлил булып тора. Шул көнне үк Кадермәтованың делосы бик пөхтә итеп, җиренә җиткереп, судка бирерлек итеп әзерләп куелган иде инде. Тәҗрибәле, үткен һәм уңган тикшерүче иде шул Сидоров. Калганын судьялар карар дип куанып уйлады ул. Дөреслекне яратучы бу дөньяда бер син генә түгел, сеңелкәш. Мин дә гел дөрес юлдан гына барып, гел яхшыны гына яклар идем. Ләкин алай яшәп булмый шул. Кайда ул син яклаган Тәүфыйк? Кырым татарлары кайда? Алар сине яклыймы? Дуамалланмаска иде. Системага тел-теш тидерәләр димени. Менә мин дә сине яклый алмыйм. Гәрчә һич кемгә зыяның тимәсен белсәм дә, бу ышынуларың яшьлек шаукымы гына булып, олыгайгач киртәгә керәчәгеңне бик яхшы аңласам да, йылып кала алмыйм мин сине. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Икенче көнне төштән соң Вилен тикшерүче бүлмәсенә бер кочак кызыл тюльпаннар, зур бер сумка күчтәнәч күтәреп килеп керде. Тикшерүче белән бергәләп,
туй табыны ясап алырга иде аның нияте. Өстәле артында тыныч кына кәгазь актаргалап утырган Антон Никитич урыныннан кубып аңа каршы атлады. «Исәнмесез?» – диде Вилен, сулышына кабып. «Саумысыз?» – дип, калын күзлеге аша зурайган күзләрен тутырып карады Сидоров. «Сез мине гафу итегез инде, зинһар. Хәбәр итәргә өлгермәдем». «Нәрсәне? Ни булды?» «Юк, бер нинди дә гадәттән тыш хәл булмады. Курыкмагыз. Һәммәсе тәртиптә». «Тәртиптә булгач, мин Заһидәне күрә аламдыр бит?» «Анысы хәзер миннән тормый шул. Мин аның делосын тәмамлап куйдым. Эш минем кулдан китте, судка барып терәлде дигән сүз. Без аны башка төрмәгә күчердек». «Ничек? Бер төн эчендәме?» «Монда бер кузгалсалар, бик җитез кыланалар». «Судан аклар бит?» «Анысын мин сезгә әйтә алмыйм. Суд минем сүз белән йөрми, үзегез аңларга тиеш». «Аның бер гайбе дә юк ләбаса. Анысын суд ачыклар. Сез нинди нәтиҗә ясап бирдегез? Ул нинди статья белән гаепләнә?» «Ну, аны да бөтенләй үк керсез дип әйтеп булмый. Һәрхәлдә, биредә үзен тәртипле тотмады. Товаркалары да, надзирательләр дә бик зарландылар». «Шуның ише юк барга игътибар итәләрме?» «Сез төрмәдә бунт күтәрүне нәрсә икәнен беләсезме?» «Бунт? Заһидә бунт күтәргәнме?» «Күтәрде шул менә. Тик башкалар аңа кушылмады гына. Алай да андыйны йомып калып булмый. Бүген берсенә юл куйсаң, икенче көнне һәммәсе дәррәү кузгалып, бөтен төрмәне ду китерәчәкләр. Тәртип булырга тиеш». Виленнең гаҗәпләнүе чиктән ашты. «Хатыннардан да шулай дер калтырап куркып торасызмы әллә?» «Беләсегез килсә, иң куркынычы шул хатыннар инде аның. Сыер дуласа, аттан яман дигән борынгылар». «Нишләтмәкчесең сез аны?» – дип сорады Вилен, соң чиктә гаҗизләнеп. Ул үзен маңгае белән таш диварга килеп бәрелгәндәй хис итә иде. Сидоров егетне кызганып куйды. «Сабыр итегез», – диде. «Башны ташка ырудан файда юк. Аңа артык куркыныч янамый. Күп дигәндә 5-6 ел бирерләр». «5 ел? Төрмәме?» «Юк, төрмә үк булмас. Аны мөгаен сөргенгә озатырлар». Аннары җиңеләеп китеп өстәп куйды. «Сөргендәге кеше югалмый. Аны табып була». «Ничек?» «Анысын инде үзегез уйлагыз. Тапмый калмассыз. Әгәр хисләрегез чын булса», – дип өстәп куйды тикшерүче. Вилен чәчкәләрен, сумкасын өстәлгә куеп, урындыкка утырды да, башын учларына салып, чигәләрен кысты. Тәрәзәнең ачык форточкасы аша урам яктан узган машиналарның шавы нык булып ишетелә башлады. Менә ул машиналарның берсе, ала-колага буялган калай фургонлы УАЗик чаттан борылды да, күрше урамдагы биек капка каршында тукталды. Капканың тимер канатлары авырлык белән шыгырдап ачылды. Машина эчкә керде. Такыр ишек алдында, сак астында кара сумка тоткан ак күлмәкле хатын-кыз басып тора иде. Әгәр дә Вилен тикшерүче бүлмәсеннән чыгып, капка ягына барган булса, бәлки Заһидәне күреп калыр иде. Машинаның тимер тартмасына менеп утырыр алдыннан Заһидә, нидер көтеп, кайрылып, урам якка карады. Ләкин анда сакчылардан башка кеше күренмәде. «Син мине эзләрсең, табарсың», – дип, дога урынына пышылдады аның шишенке иреннәре. «Мин сине көтәрмен. Без бер-беребезне өзелеп сөйгән ярлар, мәңгелек парлар. Ир белән хатын бит, мәңге аерылгысыз. Син мине эзләрсең, табарсың». Артындагы сакчы тупас итеп, аны тимер тартмага төртеп кертте дә, арттан үзе сикереп менеп, калын ишекне каты шапылдатып япты. Заһидә дөм караңгылыкка чумды. Никадәр ачуы килгән булса да, Касыйм Канчуров үзен кулга ала белә иде.
Яши торгач, хәйләсез дөнья файдасыз икәнен нык аңлаган. Шуңа күрә туры сөйләргә ничек кенә яратса да, эчендәген тышка чыгармаска өйрәнгән иде ул. Энекәшенең рөхсәт сорамый-нитми бүлмәгә бәреп кергәнен күргәч, һәм аның имән күмере салган самавырдай кызып сөйләгәнен тыңлаганда, полковник тыштан тыныч калды. Ниһаять Вилен әйтәсен әйтеп бетергәндәй булды. Хәлсезләнеп, урындыкка килеп утырды. «Так», – диде сузып Касыйм, – «әгәр дә мин сине дөрес аңласам, син ул кызны яратасың, шулаймы?» Вилен раслап башын иде. «Кайда танышкан идегез соң сез?» «Шунда, мин эш белән баргач». «Так, бер күрүдә кабынган мәхәббәт, димәк, сезнең арада. Яшь чакта андый хәлләр булгалый шул». Вилен каш астыннан гына күз сирпеп алды. Абзасының ачуланмаганын күреп, бераз тынычланып китте. «Алайса син, энекәш, сөенергә генә тиеш», – диде бераз тынып торганнан соң Касыйм. «Следственный төрмәләрдә еллар буе утыручылар бар. Ә бу очракта тикшерү тамамланган, эш судка җибәрелгән. Хәзер инде аз гына көтәсе калган». «Ләкин сезнең ул суд дигәнегез фарс кына бит. Әгәр берничә елга утыртып ук куйсалар?» «Анысы инде судьялар карар», – диде нык итеп полковник. «Суд эшенә кысылып йөрергә кушмыйсыңдыр бит син миңа». Ул яна беразга тынып калды. «Әгәр инде син жан сөйгән ярларны төрмәгә кереп эзләп тапкансың икән, ул чакта сабыр канатларың нык булсын. Еллар буе көтәргә туры килгәндә дә сынмасын», – дип дәвам итте аннары. «Ах, как это благородно! Ах, как это красиво! Берәр язучыга сөйләргә кирәк моны. Әлегә кадәр алар, селәгәйләрен агызып, төрмәдәге ирләрен көтеп, яшь түгүче хатыннар турында гына язалар иде. Сөйгән ярны төрмәдән эзләп тапкан егет турында язсыннар алар». Ни тыелырга тырышса да, полковникның үте сытылды. «Сөйгәнем генә түгел, хатыным ул минем», – дип ярып салды Вилен, үзе дә көтмәгәндә. «Шулаймыни? Хатыныңмыни? Кайчан өйләнеп өлгердең соң әле син? Безгә әйтеп тормыйча, атаң-анаң ризалыгын да алмыйча?» «Әйтермен, менә чыксын гына. Шундук Нижгарга алып кайтам мин аны». «Син һәммәсен дә бик яхшы уйладыңмы? Теге дару, аның өчен эссез үтте микән?» «Анысын да уйладым. Әгәр берәр төрле йогынтысы калган икән, аны мин генә белә алам һәм дәвалау чарасында табачакмын. Бүтән бернинди табиб булдыра алмый моны. Ул яктан караганда да без бергә булырга тиеш, ләкин эш анда гына түгел, мин яратам аны». «Син нәрсә, гашыйк дигәч тә килердеңме әллә? Һәркем үз тиңен сайлый, берәү дә маймылга гашыйк булмый». Полковник гадәте буенча тәрәзә каршына барып басты. «Димәк, син Таһир ролен уйнамакчы инде. Таһир белән Зөһрәне агызганнар суларга Мәҗнүн булмакчы. Ләйләнең чибәрлеген күрү өчен Мәҗнүн күзләре кирәк. Димәк, синдә шул Мәҗнүн күзләре инде. Котлыйм, алай сөйгән кеше сирәк ул». «Ә нишләп Мәҗнүн? Мин Вилен булып та ярата беләм. Кайберәүләр кебек таш йөрәкле түгел». Бу сүзләр полковникның күңелен тырна бузды. «Ах, эчендә җаны булган ир-егетнең йөрәк түрендә, бәгыренең иң нечкә бер җирендә, гомере буена исенә төшкән саен үзәген өзә торган яшьлек мәхәббәтенең чаткысы кирәмимени? Беренче сөйгән яры белән гомерлек пар булган һәм кара гүргә кергәнче гөрләшеп яшәгән кем генә бар икән бу дөньяда? Булса да, андыйлар ата ялганчыдыр». Шул минутта полковник үзенең дөрес юлдан барганлыгына тәмам ышанган иде инде. «Вакыт кирәк, вакытны сузарга кирәк», – дип уйлады ул. «Ну что ж», – диде ул, башын күтәреп һәм зәңгәр күзләре белән энесенең нәкъ үзенеке төсле якты күзләренә туры карап. «Ярат, чын мәхәббәткә киртә юк диләр. Димәк, сезгә шулай язгандыр.
Утлар, сулар кишәргә, бездән хәйр-фатиха. Вилен үз колакларына үзе ышана алмады. Чыннан да, абзасы аның яклы булыр микәнни? Егетнең чыраендагы гаҗизлек галәмәтләре әкренләп куанычка алышынды. Алсу иреннәре киң җәелеп, күзләренә язгы күк тирәнлеге инде. Чынлапмы, абзый? Минем кайчан шаярганым бар, яки алдаганым бармы? Бигрәк тә туганнарны. Вилен андыйны хәтерләми. Хәтерләсә дә бу минутта исенә төшерәчәк түгел иде. Аның абзасына бик тә ышанасы килә иде. Юк, әлбәттә юк, диде ул. Безнең нәсел гомергә алдау, юлдауны белмәде, диде горурлык белән өлкән Кончуров. Заһидә дә шундый, нәкъ безнең нәсел төсле, диде елмаеп Вилен. Туры сүзле, ихлас күңелле, бирегә дә шул дөресен әйткәне өчен генә килеп эләккән. Ишендәге тышында, ишендәгенең барында тышына чыгару бик үк яхшы түгел инде ул. Хайвани гадәт дияргә була, дип тыныч кына нәтиҗә чыгарып куйды полковник. Аңгыра башлар я бөтенләй тәрбиясез бәндәләр генә бер катлы була. Тәрбияле кеше капчык төбен чыгарып селкемәс, үзен әдәп, ахлак, инсаф кысасында тота белер. Ләкин энесенең чыраенда сызлану галәмәтләре чагылганны күреп, сүзен төзәтергә кирәк тапты. Ну ничего, яшь бит әле ул, өйрәнер, дип елмаеп куйды. Кончуровлар кысасына кергәч, менә дигән булыр. Адвокаты кем булыр икән? Анысы өчен бер дә борчылма. Яхшырагын бирерләр, дип тынычландырды аны Касыйм. Анысын гына миңа ышанып тапшырырсың бәлки. Әллә синең без белмәгән оста адвокатларың бармы? Вилен абзасының күңелен китәргә теләми иде. Бөтен өмет синдә инде, абзый, диде ул. Вилен кабинеттан чыгып киткәндә, Касыйм аңа кызыгып һәм сокланып карап калды. Егетнең йөрәге җилкенгәне, күңеле ышынганы адымнарыннан ук күренеп тора иде. Әйе, гашыйкларның кыяфәте бөтенләй икенче шул аның. Ни кызганыч, безнең яшьлек хисләре бөтенләй тиң булмаган кешеләргә бүләк ителә, дип көрсенеп нәтиҗә чыгарып куйды ул. Төрмәдә яткан Кадермәтованың яхшы кыз булуына ул ышанмый. Аңа һичкем исбатлый алачак түгел иде. Күзгә төртеп торган гаеп кыегы да юктыр, бәлки. Ләкин барбер Кончуровлар арасында андыйлар булырга тиеш түгел. Ул хатын Касыймның энесен үзенә гашык иткән өчен генә дә 1000 тапкыр гаепле, һәм шуның җәзасын алачак иде. Бер атнадан соң тикшерүче Сидоров Виленне үзенә чакырып, сер итеп кенә Заһидәнең 5 елга сөргенгә җибәрелгәнен әйтте. Адресын бирегез, диде Вилен. Этап белән озатылалар бит алар. Адресы урынына барып җиткәч билгеле була инде. Кая озатылалар? Магадангамы, Воркутагамы? Сөргенгә гадәттә башка якларга җибәрәләр. Әйтик менә Семипалатинский өлкәсенә. Тәгаен шундамы? Тикшерүче күзлек пыялалар аша Виленга текәлеп бераз дәшми торды. Ник дәшмисез? Ул минем хатыным, аңлыйсызмы? Хатынымның хәлен белә аламмы мин, юкмы, диде Вилен сабырсызланып. Мин аңлыйм да бит, дип җавап бирде Сидоров сузып кына. Тик менә башкалар аңлар микән? ЗАГС язуыгыз юк бит әле сезнең. Паспортыгызга печать сугылмаган. Бару белән печать суктырачакбыз. Сөргендәгеләргә өйләнешү тыелмый, шулай бит. Кая барырга икәнен генә әйтегез, дип торып басты Вилен. Аның кайнарлыгы Сидоровның да күңелен йомшартты. Тота каба чыгып чабалмассыз шул әле, диде ул ахырда. Төрмә юлларында йөрер өчен бик күп сабырлыклар кирәк. Әгәр сез үзегезне чыннан да өйләнгән дип саныйсыз икән, тормышыгызның бик нык үзгәрәчәген дә исегездән чыгармагыз. Өйләнгәч, тормыш үзгәрер инде. Эшегезне кинәт кенә ташлап, һәммәсенә кул селтәп чыгып китмәссездер бит. Сез миңа этапның кая,
кайчан барып җитәсен генә әйтегез. Аны гына белеп буладыр бит. Тикшерүче тирән итеп көрсенде дә: Семипалатинскида минем бер яхшы танышым бар иде, безнең системадан, диде. Мин сезгә аның телефонын бирәм. Әгәр күчеп нитеп китмәгән булса яисә, телефоны үзгәрмәсә, ярдәм итәр бәлки. Тик бу безнең арада сер булып калсын иде. Тикшерүче шуннан артыгын бик теләсә дә эшли алмый иде. Вилен моны аңлады. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Тагын да берничә көннән соң, поездның соңгы калтырча вагонында көньякка таба барганда, Вилен Заһидәне табачагына һич тә шикләнмәде. Сидоровның танышы белән элемтәгә кереп тә булмас бәлки. Ләкин адәм баласы салам кибәненә төшкән энә түгел, бигрәк тә саг астында булганда, Вилен Заһидәне тапмый кире китмәячәк. Моның өчен ул алдында торган таш диварларны маңгае белән тишәргә әзер иде. Көнессе көньякка таба арырак киткән саен вагон эче бер күләнә барды. Купеда ул ясле бакча яшендәге 2 балалы каза гаиләсе белән туры килде. Юлдашлар белән сүз ялганмады. Виленның кешедә гаме юк иде. Көне буе коридор тәрәзәсеннән басу урманнарга, шәһәр авылларга карап торды ул. Төнен исә иске киштәдә йокысыз тирбәлеп ятты. Һаман уйланды да уйланды. Уйларының эченә чыга алмады. Тик бер нәрсә аермачык иде. Яшерен бүлеккә кире әйләнеп кайтмаячак ул. Моңарчы ничек анда эшләгән, хәзер моңа үзе дә аптырый. Бөтен талантыңны, көчеңне агу ясауга багышлау җинаяткә тиң шөгыль икән бит. Элек ул бу хакта уйлап башын катырмый иде. Ләкин менә соңгы вакытта кинәт зиһене ачылып киткәндәй, вожданы уянгандай булды. Һәм җаны туктаусыз әрни башлады. Заһидәнең күзенә карап, үзенең асылда кемлеген, ниләр белән шөгыльләнәчәген ничек әйтергә, һәм аңа ясалган уколның нәрсә икәнен нинди сүзләр белән аңлатырга. Әйтми сөйләми калып та булмаячак, чөнки ике арада бозлы кыядай калкып торган бу шумлы серне гомер буена шул килеш тоту мөмкин түгел. Сөйгәненә күңел капкаларын ахрынача ачар Вилен. Һәммәсен сөйләр. Аның сәламәтлегенә салган зыяны өчен дә, агу белән үтерелгән кешеләр өчен гафу үтенер. Алай гына түгел. Заһидәнең аягына егылып, ярлыкавын сорар. Һәм калган гомерендә фақат кешеләргә файдалы эш белән генә шөгыльләнергә ант итәр. Бу Заһидә белән ике араның керсезлеге өчен кирәк. Аларның мәхәббәте саф, чиста булсын өчен Вилен һәммәсенә дә риза. Институтын ташларга да, күпмедер вакытка фәнни эзләнүләрен туктатып торырга да. Мәхәббәте хакына, җан сөйгән яры белән бергә булу өчен ул бөтен авырлыкларны җиңәр. Кирәк булса, җир казыр, теләсә нинди кара эшкә җигелер. Һәм хатыны өстенә ягылган нахак гаепне алып ташлау, аны иреккә чыгарып, бергәләп кире кайту өчен бөтен көчен куяр. Аннары яңадан фән дөньясына керергә, хыялында йөрткән даруны эшләргә дә мөмкинлекләр табылмый калмас. Тырык-тырык тыркылдап барган поезд тәгәрмәчләренең тавышына уралып, шундый уйлар буталды Виленның башында. Аның өстенә күңелнең бер кырыена кереп уялаган курку хисе дә тынгы бирмәде. Бер кемгә әйтми-нитми чыгып киткән өчен баштан сыйпамаслар билгеле. Чөнки яшерен урыннарда эшләүчеләргә шәһәрдән рөхсәтсез чыгып китү катгый тыела.
Бу минутларда Неусыпович, нашатыр кыстыргандай, әрле-бирле чабып, институтта ду куптаргандыр. Һәм тагын башка урыннарда да. Тиз генә куып тоталмаслар алуын, чөнки Виленның кая киткәнен беркем белми. Топкач нишләтерләр икән? Дәүләт серен чишкәне юк, әллә ни кыла алмаслар әле. Хөкемгә тартсалар да, сөргөнгә җибәрүдән катырак җәза бирмәсләр. Димәк, андый чиракта да Заһидә янына эләгү мөмкинлеге табылыр дигән сүз. Ни генә булмасын, абзасы бөтенләй үк ташламас. Кончуровлар бер-берсен ярдәмсез калдырмый. Төн уртасы узган иде. Аның уйларын коридордагы шау-шу бүлдерде. Поезд станцияга килеп туктаган. Вагонга яңа юлчылар керә булса кирәк. Бигрәк каты дөпелдиләр, солдатлар кебек дигән уй узды баштан. Ул арада проводник хатынның «Менә биредә» дип куркынган тавыш белән әйткәне ишетелде. Ишекне дөмбәсли башладылар. Купедагы балалар елап җибәрде. Өске киштәдән әтиләре сикереп төште дә бикне ачты. Ишектә 3 милиционер күренде. «Кончуров» диде алда басып торган лейтенант, кырыс тавыш белән. «Кайсыгыз Кончуров?» «Мин». «Төшегез, на выход». «Минем билетым бар». «Анысын карарбыз. Бирегез әйберләрегезне». «Ә ни өчен әле сез?» «Күп сөйләшеп тормагыз. Поездны тоткарлыйсыз. Собирайся живо». Виленны поезддан төшерделәр дә вокзалдагы милиция бүлегенә кертеп утырттылар. «Сезне кире Казанга озатырга боерык килде», диде андагы кыршылган өстәл артында утыручы капитан. «Ни өчен?» «Анда аңлатырлар». Кояш чыгар алдыннан Виленны кире төньякка таба алып та киттеләр. Купега аның белән бергә гади генә киенгән 2 таза егет кереп утырды. Ул дөрес уйлаган иде. Неусыпович аның юкка чыкканын шундук сизеп алды. Чөнки бу бүлектә эшләүчеләр күздән югалып торырга тиеш түгел. Вилен иртән эшенә килмәгәч, өенә шалтыратты. Җавап булмагач, югарадагыларга хәбәр итте. Төш турында полковник Кончуровка шалтыратып, энесенең юкка чыгуы турында әйттеләр. Касыймның күңеленә шум керде. Энекәшеннән мондый ук этлекне көтмәгән иде ул. Ә бәлки, юаныч эзләп берәр сөяркәсенә баргандыр да, эчеп, айный алмыйча, шуның фатирында ятадыр. Ах, шулай гына булса икәнлә. Юк икән шул. Вилен икенче көнне дә эшендә күренмәде. Моны белүгә полковник Сидоровны үзенә чакырды. Сөйләшү озакка сузылмады. Ул башлыча Кончуровның ярсып кычкырынуыннан гыйбарәт булды. Ни өчен Сидоров кирәкмәгән нәрсәгә кысыла? Ни өчен ул хөкем ителгәннәрнең кайда буласы турында теләсә кемгә мәгълүмат бирә? Кем рөхсәт иткән? Моның өчен ни буласын онытканмыни? Ләкин ничек кенә ярсып кычкырынса да, полковник хәзер генә Сидоровны җәзага тарттыра алмый, чөнки бу вакыйга тирәсендә ыгы-зыгы куптару, сүз үрчетү һич кенә дә аның файдасына түгел иде. Шуңа күрә ул тикшерүчене куып чыгарып телефонга ябышты. Башка шәһәрләрдә үз өлкәсендә эшләүчеләр белән танышлыгы җитәрлек. Шулар ярдәмендә тиз һәм шау-шусыз гына энекәшен кире кайтару чарасына кереште. Һәм чыннан да мәсьәләне бик тиз хәл итте. Казанга поезд кичке якта килеп төште. «Кайсы төрмәгә илтәсез инде сез мине?» дип сорады Вилен, үзенә ияреп вагоннан төшкән егетләрдән. «Фатирыгызга». «Ничек алай?» «Безнең смена шунда көтә. Сезне аларга тапшырабыз да китәбез», диде моңарчы. «Керәбез, чыгабыз, көтәбез» дигәннән бүтән рәтле сүз дә әйтмәгән егетләрнең берсе. Моңарчы бер кайчанда милиция кулына ләкмәгән. Бернинди кыерсыту, кимсетүне күрмәгән Виленга күзәтү, сак астында булу бик авыр тәэсир итте. Поездда бер тәүлек кайткан арада ул
төрмә камераларын, ондагы мәхбүсләрне күз алдына китереп, тәмам кыйылып төшкән иде. Шуңа күрә фатирыңа илтәбез дигәнне ишетүгә, эче куаныч белән тулды. Күкрәк тутырып, үз өеңнең һавасын сулау гына да ни тора. Моңа кадәр кадере генә беленмәгән икән. Бәлки кайдыр алып чыгып киткәнче, өсне алыштырырга, юынып алырга да мөмкинлек бирерләр әле. Өйдәге телефоннан абзасына шалтыратып та булыр, мөгаен. Фатир ишеге төбендә гадәти күлмәк шалбар кигән 2 ят ир көтеп тора иде. Озата килүчеләр белән алар арасында кыска гына сөйләшү булып алды. Ниндидер кәгазьләр бирештеләр. Вирен исә ишеген ачып керергә ашыкты. Телефон трубкасына тынлык киреп ялаган иде. Өзгәннәр. Рөхсәт сорамыйча килеп кергән ирләрнең берсе: "Сезгә телефоннан шалтырату тыела", диде. "Бүгеннән сез күзәтү астына алынасыз. Бер кайда чыкмагыз, беркем белән дә элемтәгә кермәгез. Эшегезгә барганда, кайтканда безнең кеше сезнең тирәдә булыр." Бу сүзләрдән соң Виренның өстеннән тау төшкәндәй булды. Күзәтү диме? Күзәтү генәме? Димәк, ул өендә яшәячәк. Нинди бәхет! Аның сыны турайды иягә күтәрелде. Ул гадәттәге кыюлыгы кире кайтканны тойды һәм буйга үзеннән шактый кыска адәмгә кирфекләрен кысып карады. "Нинди күзәтү? Сез мине өемдә тоткын итәсезме әллә? Под домашний арест утыртасызмы? Теләсә ничек дип әйтегез. Тик шуны белеп торыгыз. Әгәр берәр кая тайпылырга маташсагыз, шундук кулга алыначаксыз. Каршылык күрсәтсәгез, безгә корал кулланырга рөхсәт бирелде." "По какому праву? Ни хакыгыз бар? Ордер кая? Суд карары кая?" "Кисәтеп куйган өчен рәхмәт әйтергә кирәк. Белеп торуыгыз начар булмас, шулай бит." Абзасына Вилен икенче көнне эштән шалтыратты. Ләкин полковник Кончуровны Мәскәүдә диделәр. 2 көннән кайтасы икән. Ул кайтмыйча торып бернишләп булмый иде. Институтта исә һәммәсе үз тәртибе белән дәвам итә. Аның белән эшләүче 3-4 ир-ат, секретарь кыз һәм профессор Рассикаев Виленның 2 көн югалып торганын сизмәгәннәр дә кебек. Анда рәхәт, күзәтү астына алынганыңны тоймыйсың, чөнки элек тә бикле ишек артында идең. Хәзер дә. Кыскасы, абзасы кайтуга, ул нык уйланган һәм шактый суынган иде инде. Вилен кабинетка барып кергәндә, Касыйм 2 кулын буш өстәленең карасу елтыр тактасына куеп утыра иде. Әнесен күргәч, ул башын күтәрде. Һәм Вилен йомшак келәмгә сөртенеп куйды. Абзасын мондый бирешкән хәлдә күргәне юк иде әле аның. Касыймның иң башлары төшкән, ак яңаклары салынган, киң маңгаенда ал сызыклар хасил булган. Кызарынган күзләренең мөлдерәгән карашында сызлану һәм җәберсенү ярылып ята. "Исәнме, абзый?" "Үзең күрәсең, исән әле бүгенгә." "Нишләп бүгенгә?" "Чөнки иртәгесен белеп булмый. Анысы миннән тормый." "Ә кемнән тора?" "Синнән, кадерле Никәш, фәкать синнән генә." "Мин тоткынлыкта хәзерге вакытта, абзый. Под домашним арестом." "Ә синең төрмәгә үк киреп утырасың киләме?" дип каты гына сорап куйды Касыйм. "Нишләгән әле мин ул хәтле? Үзең белмисеңмени? Бу эшеңә урнашыр алдыннан нинди документларга кул куйганыңны оныттыңмы әллә?" "Мин дәүләт серен сакларга гына сүз биргән кеше. Вәгъдәмне бозганым юк." Бу сүзләрдән Касыймга гайрәт иңеп киткәндәй булды. "Дәүләт серен сакларга гынамыни?" диде ул, яхшы ук кычкырып. "Син үзеңнең режимный учреждениедә эшләгәнеңне оныттыңмыни? Рөхсәт алмый нитми, әллә кая чыгып китәргә кем хокук бирде сиңа?" "Чит илгә түгел лабаса.
үз илем юлларынан гына йөрдем. Син бу шәһәрдән бер кайда чыгып китәргә тиеш түгел, һәм моны бик яхшы беләсең. Аның өчен генә ул кадәр ыгы-зыгы куптарырга дигәнмени? Алар бер-берсенең күзләренә карашып тордылар. Әгәр дә син бу ыгы-зыгыны мин куптарган дип уйлыйсың икән, бик нык ялгышасың, диде ниһаять Касыйм. Мин сезнең гыйльми эшләрегезне күзәтүче генә, куркынычсызлыкны тәэмин итү белән башкалар шөгыльләнә. Һәм алар миңа буйсынмый. Әгәр берәр ялгыш адым ясасам, алар минем үземне үк. Касыйм сүз таба алмады. Тыны буылып, Виленга аркасы белән борылды. Бераз вакыт каршысындагы кәҗә сакаллы адәмнең сүрәтенә карап торды. Аннары башын иеп: "Ярый, син үзеңнең киләчәгеңне уйламыйсыңдыр." "Бик уйлыйм. Мин киләчәгем өчен көрәшәчәкмен. Мин барыбер." "Нәрсә? Тагын чыгып качмакчымы әллә? Тик кая кадәр генә баралырсың икән? Белеп тор, икенче юлы сине фатирыңа кайтарып куймаячаклар. Туп-туры тиешле җиргә илтеп тыгарлар." "Куркытасыңмы, абзый?" "Куркытмыйм. Куркам. Минем өчен курыкма, абзый. Мин үземне үзем кайгырта беләм." "Һәм үзеңне кайгыртканда башкаларны таптап узада беләсеңме? Син төшеп баткан сазлыкның безне дә суырып алачагын уйладыңмы соң? Бар, кит. Гыйшкың шул хәтле көчле икән, күзең тонган икән, чап җәһәннәм тишегенә. Ләкин шуны белеп тор, синең аркада монда әллә ничә кеше егылып калачак. Рәтле урында утырган Канчуровларның бөтенесен бәреп төшерәчәкләр. Ит комбинаты директорлыгыннан Зыятдин абзаңны, халык контроле җитәкчелегеннән Юнус абзаңны. Шушы арада мине генерал званиесенә тәкъдим итәчәкләр иде. Ул тоткарланачак, билгеле. Чөнки синең кыланмышларыңны Мәскәүдә дә беләләр инде. Мине отставкага озатырга кыжырап йөрүчеләрне нык сөендердең. Зыятдин абзаңның 3 кызы, Юнус абзаңның 2 улы, аларның да юлы киселер. Әйт, ни начарлыгыбыз тиде сиңа безнең? Ни өчен син бөтен Канчуровларның нәсел тамырына капчыклап тоз тондырдың?" Вилен бу кадәр үк дип башына да китермәгән иде. Ул хәлсезләнеп урындыкка барып утырды да, терсәкләрен өстәлгә куеп, маңгаен учларына салды. "Гафу ит мине, абзый." Бүлмәдә тынлык урнашты. Касыйм кесәсеннән зур ак кул яулык алып, каты итеп борынын сеңгерде. Сулыш алуыннан ук аның җиңләеп киткәне сизелде. "Булганы булган инде. Башны ташка бәрүдән файда юк", диде ул. "Киләчәктә алдыңны-артыңны карабрак йөрергә туры килер. Эшеңдә дә тел тидерлек булмасын. Караны, профессорың һәр җирдә сине алыштыргысыз кадр дип мактап торса, кагыла алмаслар." Виленның иреннәре нечкәреп, агарып киткәндәй булды. "Менә анысын булдырып булмый", диде ул авырлык белән. "Нәрсәне булдыра алмыйсың тагын?" "Агу ясау белән мин бүтән шөгыльләнмәячәкмен." "Бусы ни дигән сүз инде?" "Аны кемнәрдәдер сыныйлар. Алар да кеше бит. Ата-аналары, хатыннары, балалары бардыр." "Ах, менә син нәрсә турында. Тәмам җебе баккансың икән, селәгәй", дип үз алдына әйтеп куйды полковник һәм бераз вакыт тынып утырды. "Кем белә, анда сезнең ни белән шөгыльләнгәнегезне", диде. "Неусыпович кына сизә күрмәсен. Ул әйтсәң дә аңламый. Бигрәк яхшы. Мыштым гына үз эшеңне эшләп утыр шунда." "Рәхмәт, абзый", диде Вилен чын күңелдән. "Күзәтүне кайчан алдырасыз соң инде? Анысына тыкшынырга кушма инде син миңа, энекәш, үпкәләмә дә. Күрмә дә син аларны. Кызлар белән свиданиягә барганга сүз әйтмәсләр бит. Хат алышканга анысына сүз әйтәләрме?" "Хат? Нинди хат?" Син аны әйтәсеңме?" Касыйм Заһидәне исенә төшереп, чырайын сытып куйды. "Анысы өчен борчылма", диде ул, карашын читкә борып.
Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Анфиса Дмитриевна дөрес әйткән. Вика фирмасының игъланнары гәзитләрдә басылып тора. Анда телефоны да, адресы да күрсәтелгән икән. Мортазага буларны белү кыен булмады. Ниндирәк кеше икән ул? Марат Кончуров. Әтисенең яшьлек мәхәббәте хакында беләм икән. Белсә, моңа ничегрәк карый икән. Күзгә күз очрашкач бу турыда сүз кузгату килешеп бетәрме? Ай-хайла. Мортазаның күңелендә Вилен Кончуровка карата шырпы очы хәтле дә җылылык юк. Һәм булуы мөмкин дә түгел. Бәс шулай икән, Марат Кончуров аның әнисе белән кызыксыныр дип буламыни? Димәк, очрашкач сүзне нидән башлау турында бик нык уйларга кирәк. Викаян, Вика-ин дигән препаратларны сылтау итәргә туры килер бәлки. Кытайларда ян дигәне ирләр табигатен, ин дигәне хатын-кызны аңлата. Димәк, даруларның беренчесе ират өчен, икенчесе хатыннар өчен булып чыга. Бәлки сүзне шуннан башлап, бу даруларны тапкан бөек галим Вилен Кончуровның үзе белән элемтәгә керү мөмкинлеген белешергәдер. Дөреслеккә дә туры килә. Викаян дигәненә үзем үк мохтаҗлабаса дип, ачы көлемсерәп уйлап куйды Мортаза. Кончуровның офисында телефонны яңгыравык, рәсми тавышлы бер хатын-кыз, күрәсең, секретарь алды. Марат Виленовичны сораганны ишеткәч, сез каян диде. Кем икәнлегегезне әйтеп сөйләшегез, зинһар. Мортаза исемле мин. Мортазин? Кызыкайның әлегә кадәр мондый исемне ишеткәне булмаган ахры. Исемем Мортаза минем, фамилиям Асанин. Марат Виленовичка ни йомышыгыз бар? Мин аның үзе белән сөйләшергә телим, диде Мортаза. Мөмкин кадәр ышанычлырак, таләпчәнрәк тавыш белән. Бәлки сезгә аның урын басары ярдәм итәр. Хәзер Альберт Викторович белән тоташтырам. Күпмедер вакыт телефонда ниндидер көй уйнап торды. Аннары түрәләр шәккырыз, калын тавыш ишетелде. Тыңлыйм, кем әле бу? Асанин. Нинди Асанин? Мин Марат Виленовичның үзе белән сөйләшергә телим. Сүзем бик җитди, аның әтисенә кагылышлы, шәхси мәсьәлә. Бәлки башта сез минем янга килерсез. Алдан уйлашырбыз. Бернишләр хәл юк. Мортаза сәгать 5 яртыда үзенә һич кирәге булмаган Альберт Викторович янына барырга риза булды. Виканың офисы шәһәр үзәгендәге тыныч, ямьле тыкрыкларның берсендә, кечкенә бакча артында, 2 катлы, кечерәк кенә, әмма бик затлы итеп төзелгән борынгы йортта икән. Бина шелтәрле тимер рәшәткә белән уратып алынган. Шундый ук шелтәрле капкага бик пөхтә хәрефләр белән капка каршына машина куймагыз, керү пропусклар буенча дигән кызыл язу эленгән. Ишке якта 2-3 машина күренә. Ыгы-зыгылы тынгысыз һәм борчулы кала урамнарыннан чисталыгы, аулаклыгы белән аерылып тора иде бу почмак. Өске катлам кайда гына булса да, үз тирәсендә аерым бер затлы мөхит булдыра белә. Ул бер кайчанда гади халык белән катнашмый, булганмый. Менә ишек алдыннан озын саплы себерке белән 3 күчекне куалап, зәңгәр халат кигән кыска буйлы адәм, урам себерүче килеп чыкты. Пшол, туйдырдыгыз инде, тәмам. Этләр борылып, өргәләштереп бакчага кереп киттеләр. Урам себерүче кире ишек алдына юнәлде. Мортаза бакчадан чыгып өлгермәде. Теге адәм капканың башта бер, аннары икенче канатын киңрәк ачып куйды. Эчке яктан күксел зәңгәр су Nissan чыкканы күренде. Күрәсең, бик кәттә кеше утырган иде аңа. Шәһәр урамнарында көннән-көн ишәя барган иномаркалар арасында Nissanнар еш очрамый. Алар бик бай, талымлы.
затлы кешеләр өчен генә. Машинаның караңгы төстәге пыялалары аша эчтәгеләр күренми иде. Ул урам якка борылып өлгермәде, эчке яктан джинсы костюм кигән, сыргылт мыеклы адәмнең кул болгап йөгереп килгәне күренде. Марат Виленович, бер генә минут. Нәрсә тагын? Машинаның арткы ишеге ачылып, аксыл эшләпәле берәү башын сузды. Алар сөйләшеп алдылар. Мортазага сүзләре ишетелмәде. Аның карашы машинадагы адәмгә юнәлгән иде. Менә нинди икән ул Марат Кончуров. Кырыйлары дулкынландырып, бөгелеп куйган ковбой эшләпәсен генә күр син аның. Күзләре күләгәдә, эре, ак тыгыз тешләре, шакмакланып килгән ияге генә күренә. Керсез ак күлмәгенең өске седәфе ычкындырылган, киң җилкәләре саргылт пинжәгенең иңнәрен киергән. Марат Виленович дип, Мортаза машинага таба атлады. Әмма тегесе эшләпә астыннан күз генә сирпеде дә, машина ишеген шалт итеп ябып куйды. Эштән: «Бу нинди сукбай, разберись» дигәне генә ишетелеп калды. Машина кузгалды да урам ягына борылып күздән югалды. Мортаза сосы төтөнгә уралып торып калды. «Әй син» дип аңа таба атлады әле генә Кончуров белән сөйләшкән кеше. «Нәрсә дип биредә булганасың, ә? Ану, ычкын моннан!» «Мин Марат Виленовичка йомыш белән» диде Мортаза, башын мөмкин кадәр югары тотарга тырышып. Теге адәм аның спорт костюмын, кроссовкаларын, бөтен кыяфәтен күздән кичерде дә, кимсетүле тавыш белән: «Марат Виленович, урамда хәер өләшми» диде. «Өтәләнеп йөрмәсәң дә була». «Кем хәер сораша әле монда, кем?» Мортазаның әтәчләнгәнен күреп, мыеклы капкага таба чигенде. «Ну, караны, тагын бу тирәдә күрсәм, урамга да хуҗа булдыгызмы инде әллә сез монда?» Мыеклының җиңелеп каласы килми, шул вакытта сугышырга да исәбе юк иде. Ул мыгырданып, капкадан кереп китте. Мортазага ишетелерлек итеп, урам себерүчегә: «Син бу типне хәтерләп калалы» диде. «Караны, бу тирәдә булганмасын». Себерүче тузан әсәрендә кунмаган асфальтны себергәндә итенергә тотынды. «Безнең территория бу» дип башын күтәрми генә Мортазаның аяк өчен себеркесе белән тырнаштырды ул. «Монда чисталык өчен мин җавап бирәм. Син бар, үз юлыңда бул. Безнең монда прием юк. Оешмалар белән генә эш итәләр. Товарны да оптым гына озаталар. Дару кирәк булса, аптекага бар». «Кем сөйләнде? Адәм балалары бу җиргә тигез булып килә» дип. Виленның улы белән Заһидәнең улы тигез булып туганнармы? Бер үк илнең гражданнары булсалар да, бер үк чорда, бер үк шәһәрдә яшәсәләр дә, аларның язмышы җир белән күк арасы кебек. Һиндстанда яшәүче халык төрле касталарга бүленгән диләр. Иң түбән каста әһелләре арынырга ярамый торганнар дип атала. Алар чүплек башларыннан ары китә алмый икән. Безнең халык бу хакта укыгач хайран кала. Ләкин нигә? Уйлап карасаң, Марат Кончуров өчен Мортаза Асанин шундый арынырга ярамый торган бәндә түгелмени? Һиндстанда адәм баласы үзенең кемлеген белеп үсә, киләчәген чамалый һәм язмышка рәнҗеми. Бездә исә яшьтән һәммә кеше бер тигез дигән сафсаталарны сеңдереп үстерәләр. Андыйларга үзенең түбәнлеген аңлау зур фаҗига. Гарләнү, ярсу Мортазаның күзен дә, зиһенен дә томалаган иде. Ул ничек трамвайга барып утырганын, аннары троллейбуска күчкәнен сизмәде. Аңына килгәндә, Илүсә яши торган урамның башындагы базар турында басып тора иде. Базар ябылган инде. Әмма тротуарның ике ягы буйлап сузылган чәчкә сатучылар үз урынында. Ниндиләре генә юк. Уңда әби-апалар тезелеп баскан, кулларында кызыл тюльпаннар, ак шәмәхә сиреннәр, зәңгәр күзле миләүшәләр. Булары үзебезнең як гөлләре. Сулда брезент түбә астында чәчкәләрнең ерак илләрдән китерелгәннәре. Озын сабаклы,
эре, жеті розалар, бөдірә хризантемалар, исемнәре билгесез шитил гүзәлләре. Элеккерәк елларны бергә укыган иптәшеңне котлар өчен чәчкә табып булмый. Ярый әле әбекәйләр язын ландыш, җәйн ромашка җыеп, урам чатына чыгып басалар иде. Хәзер әнә чәчкәләрнең без моңарчы күрмәгән төрләрен очкычлар белән әллә кайсы ерак илләрдән ташыйлар. Гөлгә уралган киләчәкнең хәбәрчеләре кебек алар. Күңелдә каяндыр хәтергә кереп калган җыр яңарды. Яннарыңа киләм, кызыл гөлләр, язгы гөлләр тотып кулыма. Мортаза спорт чалбарының арткы кесәсен капшады. Затлы розалар алырлык акчасы юк югын, әмма тюльпаннар арзан лабаса. Бәяләре зур булмаса да, күз яун алырлык үзләре. Йөрәккә капкан ялкын телләре кебек янып торалар. Ак тәлгәшле сирень алырга мәллә. Әнә инде нәфис, хуш исле алар. Мөгаен арада 5 таҗлылары да бардыр. Илүсә кичен хуш искә уралып, 5 таҗлысын эзләп утырсын әле. Мортаза 3 тюльпан, 1 сирень ботагы алды. Чәчкә рәтләреннән узгач, 2 ягына 5 катлы хрущевка йортлар тезелеп баскан тыныч урам башлана. Аларның котсызлыгын яшерергә теләгәндәй, юлның 2 ягына биек тупыллар, каеннар тезелеп баскан. Нигә язмыш Илүсәгә илтә торган бу урамны шундый ямьле итте икән? Мортазаның үкенечләре әрнүлерәк булсын дип микән әллә? Нигә бара ул бу урамнан? Якын да килмәм дип үз-үзенә ант ичкән иде бит инде. Ләкин менә шушы минутта тапталган җанын, кешелеген терелтергә кирәк аңа. Ә моның давасы фәкать шушы урамда, шушы юлларда. Һәм Илүсәнең йөзендә, күзләрендә. Әнигәле Мортазага үзен шушы дәвадан мәхрүм итәргә. Шәһәр урамы булабаса, кем теләсә шул йөри. Туры килсә, һәр узгынчы Илүсәгә дә күз тутырып туйганчы карап калала. Илүсә яши торган таш йорт урамда бердән-бер 9 катлы, бер генә подъездлы. Төзүчеләр аны нокта дип тә атыйлар. Ишек төбеннән каршы йортның диварына кадәр иркен генә аралык калдырылган. Анда киңәеп өрәңге, карагайлар, берничә миләш үсеп утыра. Шул рәвешле 2 урам арасында үзенә күрә ярыйсы гына ышык, тыныч урын хасил булган. Илүсәнең йорты да, ул йөргән юллар да башкаларга охшамаган, үзенә бер төрле шул. Агачлар арасында гади генә такта эскәмия бар. Мортаза шунда барып утырды. Иракта түгел 2 яшь хатын сөйләшеп тора. Икесе дә куллары белән бала арбасының тоткасына ябышкан. Берсенең арбасы зәңгәр, күрәсең ир баладыр. Икенчесе аллы гөлле чуар. Малай микән, кыз микән? Элегрәк ир балаларны зәңгәр тасма белән биләп, зәңгәр арбага салалар. Ә кыз балалар өчен тасманың да арбаның да кызылын сайлый торганнар иде. Хәзер менә мода үзгәреп килә. Минди бәби үстергәннәрен ятлар белмәсә дә ярый ди торганнардыр. Һәм Мортаза үзенекен белгертеп йөртер иде. Кызылы булса мактанып, зәңгәре булса гырланып. Кинәт аның ярым кысылган күз кабаклары астында аермачык булып Илүсә пәйда булды. Ул әнә чәчкәле арбаны салмак кына тәгәрәтеп тупыллар арасыннан бара. Сиртмәле биек тәгәрмәчләр, саф көмештән ясалгандай, кояш нурларында йылык-йылык килә. Мактанчык малайларның велосипеды кебек, чөнки арбада ир бала тирбәлә. Шуарны алып дөрес эшләмәдек бит әле без дип, Илүсәнең иң башына орына Мортаза. Әйдә, яңаны, зәңгәрне алыйк. Монысын куеп торырбыз, кыз алып кайтканчыга кадәр. Тукта, нишлим мин? Булай уйларга ярамый. Тынычланырга кирәк дип, карашын аяк астына төбәде ул. Анда
дистәләгән аяк таптаган, такырланып беткән көлсу туфракта тереклек ияләре яшәү өчен тырмаша. Бәпкә үләне нечкә сабакларын, нәни яфракларын калкыткан. Әнә, бака яфрагы чәчкә сабагы чыгарган хәтта. Җимешләнә алыр микән? Орлыгын шушы тапталган туфракка сибеп, киләсе җәйдә тагын тишелеп чыгар микән? Чыгар, әлбәттә. Адәм баласы аны ничек кенә таптаса да, күпме генә интектерсә дә, тереклек юкка чыкмый. Шушы эскәмиядә янәшә утырганда Илүсә, бу үләннәргә карап уйланып, җир буйлап кеше бара, кеше артыннан шүл бара дигән сүз бар дигән иде. Ләкин бу сүзләр кешенең үз аягы белән йөрү хакында түгел. Заводлар, машиналар турында әйтелгән бу. Аларны тереклеккә зыян салмый торган итәргә кирәк. Илүсә менә шундыйрак итеп Мортазаны агартырга ярата. Күптән мәгълүм хакыйкатьләрне аның авызыннан ишетү Мортазага да шиксез рәхәт. Сөйләсен генә, аның сүзләре мөһим түгел, тавышы тыңлап туйгысыз. Үләннәрне экологлар, табигатьне саклаучылар кайгырта. Һәм менә Мортаза кебекләр турында кем уйлар? Аны да таптап уздылар түгелме? Кинәт кемдер дәшкәндәй булды. Мортаза сискәнеп башын күтәрде. Арырак урамның икенче ягында Илүсә басып тора иде. Әле генә троллейбустан төшкән булса кирәк. Бер төркем халык арасында светофорның яшел уты кабынганын көтеп тора. Бу якка карарга вакыты юк. Башын сулга борып, яныннан узган машиналарны күзәтә. Менә кузгалды да, ашыгып урам аша уза башлады. Ул якынайган саен Мортазаның йөрәге ныграк типте. Ни әйтер ул аңа? Мине кимсеттеләр дип зарланырмы? Үзен кызгандырырга тырышырмы? Аның тар җилкәсенә башын салып күз яше түгәрме? Мортаза кинәт борылды да, агачларга ышыкланырга тырышып, ашыгып, каршы як урамга таба китте. Баракка кайтып керүгә күрше Флёрага юлыкты һәм кулындагы кызыл тюльпаннар белән ак сиреньне аңа сузды. Махсус сезгә дип алып кайттым диде. Хатынның сулган йөзе үзгәреп китте. Күзләре зур булып ачылды. Миңа? Нинди очрак белән? Иң якын кешемә бирермен дип алган идем. Сездән якыны юк икән, диде Мортаза. Һәм бүлмәсенә кереп китте. Флёра исә дулкынланудан хәле бетеп басып калды. Иң үзәкне үзгәне шул, Вилен Заһидәгә адресын әйтергә өлгермәгән иде. Иң беренче эш итеп, шуны әйтәсе калган да бит. Былай кинәт аерылышырбыз дип кем уйлаган? Бар өмет әлеге дә баягы һаман шул бер тикшерүче Сидоровта иде. Вилен сабырлыгы җиткәндә, көн аралаш инде түзәр хәле калмаган чакларда, һәр кичне таныш бакчага барып, бронзадан кыйлган шаян малай каршысындагы эскәмиягә утыра да, урамның теге ягындагы ишектән Сидоровның чыкканын көтә. Ләкин картның чырае һаман караңгы, күзлеге үк өметсез ялтырый иде. Җәй уртасы узды, көннәр көзгә авышты. Фонтан тирәсендә кашкарайлар чәчкә атты. Вереннең күңеле исә кырыган түтәл кебек иде. Ул ябыгып, суырылып китте хәтта. Ниһаять, көткән хат килде. Заһидә чибәр, кайнар канлы булу өстенә зирәк тә иде шул. Чарасын тапкан, хатны тикшерүчегә юллаган. Виленга дигәнен исә шуның эченә салган. Бер бит кагазны кулына алгач, егетнең авызы колагына җитте. Хат кыска, хәлем зарланырлык түгел. Бер кырым татары гаиләсенә фатирга керттеләр. Мәктәпкә җыештыручы булып эшкә урнашырга йөрим дигән гап-гади сүзләрдән тора иде. Вилен юллар арасыннан назлы сагыну сүзләрен эзләде. Таба алмагач,
Бу хатның чит күзләр аркылы узасын белгәнгә күрә, күңелендәген кәгазьгә түгәргә кыенсынгандыр дип үзен юатты. Җавабында исә бутала-бутала сагынулардан саргаюы, аны гына уйлавы, озакламый янына барачагы турында язды. Бәхетеннән башы әйләнгән егетнең күңеленә монда берәр төрле мәкер юк микән дигән шик килмәде. Хәлбуки Сидоров Заһидәнең хатын Виленга бирүдән элек полковник Кончуровка күрсәткән иде. Касыйм хатны разведканың бик кыйммәтле документы кебек фоторәсемгә төшереп алды. Шактый гына уйланганнан соң, гашыйкларның арасын өзү ансат булмас ахрысы дигән нәтиҗәгә килде ул. Энекәшнең ни кыланарын белеп булмый дуамал баш бирмәс Кончуровлар нәселеннән бит ул. Шуңа күрә мәкшукларны тоташтырган хисләр җибен әкренләп нечкәртү, зәгыйфләндерү ягын карарга кирәк иде. Разведка кешесе моның чараларын яхшы белә, мөмкинлекләре дә җитәрлек иде билгеле. Ул үзенә почерклар остасын чакырып китерде. Бик тә яшерен һәм четерекле вазифаларны башкара торган пеләш башлы, чалмыйклы, юан корсаклы бу адәм хатын-кыз җинесенә ифрат хирыс иде. Полковник аның майлы, ялагай чырайын күрмәс өчен карашын өстәлгә төбәп, кыска гына үзенең гозерен аңлатты. Моннан бер кыз бала сөргенгә җибәрелгән иде, диде ул. Менә шуны ничек итеп анда яхшы гына урнаштырып булыр икән? Кушыгыз гына, диде белгеч. Фәрман биреп йөри торган эш түгел шул бу, диде сабыр гына Кончуров. Шәхси танышларымның кызы иде. Алай-болай рәнҗетсәләр, бик үкенечле булачак. Чит җирдә бер үзе, туган тумачасы да, яклаучысы да юк. Мондай чиракта сез нинди киңәш бирер идегез? Кая озаттылар соң аны? Казакъстанга, Семипалатинский өлкәсенә. Кыз кеше дисезме? Яшь кыз шул, беренче курста гына укый иде әле. Язу остасы озак уйлап тормады. Кияүгә бирергә кирәк аны дип, күзләрен майландырып елмаеп куйды. Алай-болай берәрсе бозып ташлаганчы дим. Ул якларда тәртип каты. Берәрсенең кулы тисә, беркем аңа өйләнмәячәк. Шуңа күрә эшне озакка сузмыйча, бер яхшы гына егет табарга да мәҗбүри кавыштырып булмас шул аларны, диде моңа каршы Кончуров. Патша заманнарында Сахалинга каторгага килеп төшкән хатын-кыз затын шундук хатынлыкка алып китә торган булганнар да бит. Чехов әнә шулай дип язган. Шәп кагыйда булган ул. Хатын-кызны ялгыз яшәтәләрмени? Хәзер андый тәртип юк шул. Кем кулына эләксә, шул файдаланачак инде аны. Касыймның чырае тартышып куйды. Шул менә. Ә мин үзең даңлыйсыңдыр. Андагыларга командир түгел. Тора салып, кысылып йөреп булмый. Нәрсәгә сезгә кысылырга? Җибәрегез мине. Андагы коллегаларга илтеп тапшырасы документлар да бар иде барын, диде Касыйм, әле генә башына килгәндәй. Хәлбуки ул буларның һәммәсен алдан ук уйлап куйган иде инде. Шул йомыш белән барсаң гына инде. Бер уңайдан ялгыз кызыкайның да язмышын хәл итеп кайтыр идем, диде пеләш адәм. Тик шунысы, ул кыз мондагы бер егет белән хат алышып тора. Анысы кыен эш түгел, араларын тиз суытарбыз. Полковник өстәл тартмасын ачып, Вилен белән Заһидәнең язу үрнәкләрен, хатларының фоторәсемгә күчермәләрен алды да почерклар остасына сузды. Кыз ягын үзең карарсың, ә егет мәсьәләсендә саграк эш ит, диде. Бик кызуканлы, берәр нәрсә сизсә, әллә ниләр кыланып ташлау ихтимал. Ашыкма, иренмә дә. Еллар буе мине яраталар, көтәләр дип ышанып йөрсен шунда. Тегесенең койрыгы бызга катканчы берни белмәсен. Аны гына эшлибез. Бу адәм кешеләрнең почеркын гына түгел, психологиясын да яхшы белә иде. Семипалатинскийда үзенә кирәк бәндәләрне тиз тапты.
Заһидәгә әледән-әле бәйләнеп, якынлык кылырга тәкъдим ясап торырга, аны чарасыз итеп кияүгә чыгарга мәҗбүр итәргә кирәк иде. Моны эшләргә бик теләп алынучылар табылды. Кыз карап торырга шибәр генә, поселокта егетләр җитәрлек, сайласын күңеленә хуш килгәнен. Вилен белән Заһидәнең барча хатлары пеләш башлы аша уза. Дөресрәге, аның өстәлендә кала. Тегеләргә исә ул язганнар китә башлады. Командировкадан әйләнеп кайткач, ул озакка сузмыйча, Вилен кулы белән язып, мондый хат юллады. Кадерле Заһидә, кичер мине. Мин сине шул кадәр яраттым, синең йөрәгеңә яра ясап, дөресен әйтергә җөрьәт итмәдем. Минем яшькән кызым бар иде. Ах, әгәр дә без йөрәк кушканча гына яши алсак икән. Ләкин бу дөньяда намус дигән сакчы да бар бит әле. Намусым минем элегрәк биргән антыма хыянәт итәргә юл куймый. Син мине аңларсың, гафу итәрсең дип өметләнәм. Озакламый безнең туебыз булачак. Синең дә үзеңә тиң яр очратуыңны телим. Бәхетле бул. Каргама мине, Заһидә. Әгәр син каргасаң, миңа начарлык теләсәң, мин мәңге бәхетле була алмам. Син минем бәхетсез булуымны теләмәссең бит, Заһидә. Бу хәлләр хакында берни белмәгән Вилен хат язуын дәвам итте. Тик аның хатлары көньякка таба юл алмыйча, иске шәһәрдәге бинаның бер бүлмәсендә кала. Аңа җаваплар да шунда языла иде. Асылда Вилен айлар буе Заһидә белән түгел, пеләш башлы, кап корсаклы адәм белән хат алышты. Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Төн карасы Мортазага уй кичерешләрнең тагында ашыракларын алып килде. Урам якның яктысы идәнгә тәрәзәнең рәшәткәләре арасыннан имгәнеп төшә. И турыннан әледән-әле әкияттәге аждаһа кебек улап, диварларны селкетеп, машиналар узып китә. Дөнья шумлы, ә бүлмә эче кысынкы, тар, сагышлы иде. Бизәкле капка төбендә булган хәлләр күз алдыннан чагылып узды да, күңелдә янә язмышка рәнҗү, ярсу хисе уятты. Үч алу теләге кузгатты. Ак эшләпә кигән, тук чырайлы адәмне елтырауык машинасыннан тартып чыгарып, бәргәләргә типкәләп җирдә аунатырга иде. Әгәр инде атасыннан үч алып булмый икән, малае җавап бирсен. Ни өчен әле бар бәхет Канчуров нәселенә генә булырга тиеш? Шәп машиналарда йөрү, хан сарае кебек иркен йортларда яшәү, затлы рестораннарда ашау, канар утрауларына барып ял итүләр аларга. Шибәр кызга өйләнеп, бәбиләр алып кайтып, аларны сөеп үстерүдә аларга. Ни өчен? Акыллы я сәләтле булганы өчен дә, тырышлыгы өчен дә түгел, һәммәсе тумыштан бирелгән аңа. Атасының кылган явызлыгы өчен бирелгән. Мортазага аның әнисенә карата явызлык кылып алганнар алар бу бәхетне. Аңлатырга кирәк аларга моны. Үкендергә, тәүбәгә китерергә кирәк. Югыйсә бу җирдә бернинди гаделлек булмаячак. Төн шулай хаста кебек кайнарланып, әрне бузды. Шуб өстенә шүмәлә дигәндәй, бер килсә гел килеп кенә тора бит ул. Икенче көнне иртән аны цех начальнигы чакырып алды. Мин сине сакларга бик тырыштым диде. Ләкин хәзер бернинди мөмкинлек калмады. Сиңа бездән китәргә туры килә. Алайда күңелеңне бик төшермә, хәзер җәй. Бер тамагыңны туйдырырлык шөгыль табарсың ничектә. Гаиләле кешеләргә читен, буйдак егет ачтан үлмәс. Элекке айлар өчен завод Мортазага
14,000 акча тиеш икән дә. Анысын хәзер генә бирә алмыйлар икән. Мөмкинлек булуга расчет ясалар дип вәгъдә бирде бухгалтер. Мортазаның кесәсендә исә нибары 200 сум калган иде. Бик сузып тотсаң, бер атналык. Кичке уңайда ул тагын теге затлы бина янына килде. Тәбәнәк рәшәткәгә таянып, шактый көтте. Кичәге майлар да шул тирәдә чуала. Сирәк-мирәк узгынчыларга өргәләп ала иде. Менә олы урам ягыннан салмак кына шушып, таныш Ниссанның борылганы күренде. Зәңгәр халатлы урам себерүче каян күреп алгандыр, йөгереп килеп, капканы киңрәк ачып җибәрде. Машина эчкә кереп туктады. Шофер ашыгып чыкты да, уң як арткы ишекне ачты. Аннан тар ак чалбар, киндектән югары ак майка кигән, иңенә ак сумка аскан, озын торыклы, буялган аксыл сары чәчле кыз чыкты. Арткы сул як ишекне исә урам себерүче ачты. Аннан ак эшләпәле кеше күренде. Кончуров. Кинәт яңгыраган тәләпчән тавыштан Марат туктап калды. Мортаза аңа таба атылды. Бәреп ягачак иде ул аны, салып таптаячак иде. Әмма ничектер ике арага сары чәчбикә килеп кергән булып чыкты. Мортаза кызны читкә этеп җибәрде. Әмма Маратның йөзенә сугасы урынга эшләпәсен генә бәреп төшерә алды. Кончуров иелеп өлгергән иде. Чын мәгънәсендә шушы заман егете иде ул. Андыйлар өстәл артында акча санап кына утырмый. Менә дигән тренажерлары, тәҗрибәле тренерлары булган спорт залларына да йөриләр. Джиу-джитсу яки самбо алымнарын белмәгән егет адәм рәтле дип саналмый да. Марат астан селтәнеп, Мортазаның иягенә китереп сылады һәм беләген кайрып, аны болга батты. Ул арада шофер егылып яткан Мортазаның бөеренә типте. Бина ишегеннән тагын икәү йөгереп чыкты. Бетерәчәкләр иде аны, изеп ташлаячаклар иде. Ләкин Кончуровка үз офисы янында кеше үтертеп, ыгы-зыгы куптаруның һич кирәге юк иде. Ул тузанда аунап яткан эшләпәсен алып каккалады да, машинасының ачык ишегеннән утыргычка ыргытты. Мортаза тирәсендә мәш килгән егетләргә җитте диде. Аннары янәшәдә тыныч кына басып торган сары чәчле кызны култыклап алды. «Что за избиение младенцев?» – диде кыз иркә тавыш белән. «Җыелышып бер сабыйны тукмыйлар димени? Дамалар күз алдында булай кылану ярамый. Тый син буларны!» «Булыр сиңа сабый!» – дип тынына буылып кычкырды берсе. «Кемдер котыртып җибәргән аны!» Марат шаркылдап көлеп җибәрде. «Кем җибәрсен мондый көчекне? Кем аңа акча әрәм итсен? Әнә Белланың ухажерыдыр әле. Шулаймы, Беллочка? Дөрес әйтәмме? Ну, миле, ник бу хәтле ачуын китердең син аның, Үзеңне яраткан кешене кызгана белергә кирәк, җаныкай!» «Ну, Маратик!» – дип назланып, аның иңенә сарылды кыз. «Бөтен ахмаклыкны да, кисезлекне миннән күрәсең. Ташла әле шул яман гадәтеңне. Минем аны гомремдә күргәнем юк. Ул сиңа читтән күз салып йөргәндер. Инде ниһаять менә шушылай синең диккатеңне җәлеп итмәкчедер». «Ну, Маратик, һәр дурак өчен мин җавап бирә алмыйм бит инде. Әйтәмиш, берәрсе яллап җибәргән» диде, сулышына кабып мыеклы адәм. «Кесәсен карагыз алайса», диде Марат. «Булган кагызларын алыгыз. Аягына баскач үзе үрмәләп килер. Тик монда ятмасын, ераккарак чыгарып ташлагыз. Шулай бит, Беллочка?» Һәм алар култыклашып ишеккә таба киттеләр. Мортазаның спорт чалбары кесәсеннән паспортын, заводка пропускасын, бар булган акчаларын алдылар да, өч ир өч яктан тотып, бакча юлы аша урамга таба сөйрәделәр. «Тор, көчек, ишелеп ятма монда!» – дип тибеп куйды берсе китәр алдыннан. Мортаза шактый вакыт һушын җыя алмый ятты. Сирәк-мирәк узгынчылар
аның тарафына күз генә салып узып китә бирделәр. Шәһәр урамнарында исерекләр шактый ауный. Халык моңа күнегеп беткән инде. Ниһаять ул көч-хәл белән торып утырды. Тузанлы ушы белән битен сөртте. Кулына кан сыланды. Шалбар кесәсеннән кулъяулык алмакчы булды, ләкин кесәләре ичке ягы белән тышка асылынып тора иде. Аның бөтен тәне сызлый, бигрәк тә эче авырта иде. Кончуров кебекләрнең яршиннәре адәм баласын ничек имгәтергә икәнен яхшы белә. Ләкин барсыннан да бигрәк җанның сыкрауына түзәрлек түгел иде. Ул авырлык белән торып, буш кесәләрен кире үз урынына кертте. Шалбарын каккалады. Бармаклары белән тузгаган чәчен тырнаштырды. Футболкасының итәген кайрып, битен сөрткәләде. Һәм янтая төшеп, аксый-туксый трамвай тукталышына таба китеп барды. Аңа башта трамвайга, аннары троллейбуска утырырга кирәк иде. Трамвайда кондуктор бәйләнде. Троллейбустан төшкәндә водитель ишекне ябып куйды, исереккә санап, аты юлы белән сүкте. Аңа кушылып утыргычлардагы картлар, карчыклар мыгырдаштылар. Алар инде мондай очракны ычкындырмый, чөнки гомер буе авыр тормышта яшәп, холыклары бозылып беткән. Ул каршы әйтмәде. Ниһаять, водитель ишекне ачты һәм Мортаза төшкәндә җаен туры китереп артына тибеп калды. Баракка кереп, бүлмәсенең ишеге төбенә килеп баскач кына, ачкычларының да юклыгы Мортазаның аңына килеп җитте. Анысы да Кончуровта калган. Хәзер ул аның хуҗасының аяк астына шыңшый-шыңшый шуышып килгән эт кебек, паспортын, ачкычын, пропускасын сорап килгәнен көтеп утырадыр. Шул минутларда ничек кинәнәсен күз алдына китереп астыртын елмаядыр. Юк инде, андый ләззәтне бирмәячәкмен мин сиңа дип кырт кисте Мортаза. Анысы ук булмас. Әгәр мин шунда барсам, әнием ни әйтер иде? Ул күрше бүлмәнең тырналып, көрән буяулары кубып беткән такта ишеген какты. Флора исә аш бүлмәсе ягыннан килеп чыкты да, шаккатып аңа төбәлде. Ни булды? Заводта, баскычтан егылдым, диде Мортаза. Врачка күрендеңме соң? Карадылар, үзебезнең поликлиникада. Бадяга сөртергә кирәк аңа. Бирмәделәрме? Алайса һич булмаса, бака яфрагы ябыштырып куйык. Хәзер алып керәм. Мин анда ачкычны төшереп калдырганмын ахрысы, диде Мортаза. Соң, ачкычың бездә бар бит. Мортаза абыйсының вафатыннан соң бер ачкычны Флораларда тота иде. Хәзер бака яфрагы алып керәм дип йөгереп чыгып та китте Флора. Мортаза кереп Саратов суыткычын ачты. Аның өске тимереннән бер уч карсыдырып алып яңагына, иреннәренә кысты. Ягына салкын су акты. Суыткычта ярты шешә сөттән гайре берни юк, һәм якын киләчәктә нәрсәдер булырына өмет тә калмаган иде. Флора яшел яфраклар белән бергә конвертта тотып керде. Онытып торам икән, сиңа хат бар бит, диде ул. Аннары бераз ишек төбендә топтанып торгач, авыр сулап куйды. Сиңа әйтергә дә оят инде. Аптыраганнан гына бер сүзем бар иде, Мортаза, диде. Нәрсә аптырап торырга, чит кеше түгел дә, диде Мортаза, шешенгән ирененә кулы белән кыскан яфрак аркылы. Аптыраган үрдәк арты белән шума диләр. Башка чарам калмаганга күрә генә дип, һаман таптанды Флора. 40-ка да җитмәгән бу хатынның сулган йөзендә нык икеләнү чагылды. Сорап булырдай, бөтен кешедән сорап чыктым инде. Альфредыбызның сандалияларыннан аяк бармаклары тырпаеп чыккан. Өйдә утыра. Заводтан ашка үлмәслек продукция бирәләр дә бит. Ипи белән маргарин ашап кына торып булмый. Алай җан саклый алсаң да, яланга ширеп булмый. Бала үсә бит. Киемнәре кичерәя. Мортаза бар булган акчамны заводтагы бер танышыма әҗәткә биргән идем шул, дип
гафу үтенде. Хат Кырымнан, әтисеннән иде. Һәм шактый ук күңеленә төшерә торган булып чыкты. Осман Асанин үткән атнада төнлә ниндидер билгесез кешеләрнең һөҗүм итеп, аларның һәм тагын беренче гаиләнең палаткаларын яндырулары турында язган иде. Бер нәрсәсез коры далада утырып калганнар. Сине искә төшергән саен сөенеп туя алмыйм дип укыды Мортаза. Ни акылларың җитеп киттең син анда? Монда безнең туган җиребезнең туфрагы утлы булып чыкты. Ничек көн итәсебезне күз алдына да китерә алмыйбыз. Бигрәк тә балалар кызганыч. Улым, мин синнән бик үтенеп сорарга мәҗбүрмен. Зинһар өчен сеңлең Зареманы кайтып алып китсәнә. Быел 10-га керәсе, ләкин кайда ничек укыр, әлегә хәтле билгеле түгел. Җиткән кызга бу тормышта яшәү бигрәк авыр бит. Идрискә дә 15 тулды. Анысы үзебезнең янда ничек тә әрәм булмас. Егет булып килә. Ә менә Зарема кызганыч. Аның өчен бик борчылабыз. Сезнең анда тыныч, үз куышың бар. Зур заводта эшлисең. Биразга булса да сыендырып торсаң, аннары тагын күз күрер иде. Монда да бер заман томырланып китәрбез бит инде. Ни гаҗәп, буларны укыганнан соң Мортазаның күңеле кузгалмады, тыныч калды. Ул гүяки үз-үзенә читтән торып карады. Бу хатыңа язылмаган иде. Башка берәүгә, Кырымга хәтле кайтып, әтисенең күз яшьләрен сөртергә, сеңлесен янына алып, үз хисабына яшәтергә сәләтле, нык бунлы, хәлле егеткә язылган иде. Мескенлеккә төшкән, япа-ялгыз калган, тамырларыннан аерылган Мортаза кулына ялгыш килеп кергән хат иде ул. Ул кагаз битен кире конвертына салып, телевизор өстенә куйды. Бүлмәдә янә сагышлы күләгәләр ишәя, киңәя бара иде кебек. Бердән бер якты нокта дивар буендагы кечкенә кызыл сандык булып тоелды. Ләкин аның ичендәге истәлекләр дә Мортазадан ерагая иде шикелле. Ул өстәл янына утырып кагаз алды. Бу сандык Илүсә Бәдретдиновага тапшырылырга тиеш дип язды. Бераз уйланып торды да Илүсәнең телефонын өстәп куйды. Аннары почмактагы ак чиләкне алып, пешерү бүлмәсенә чыкты. Краннан тутырып, су агызды. Бүлмәгә кереп, чиләкне диван янына куйды. Диван читеннән тәбәнәгрәк икәнен күреп, астына таба кыстырды. Утырып, кулына лезвие алды. Тик шундук нидер исенә төшкәндәй кире куйды. Каләм алды. Дәфтәр битендәге язу астына Илүсә, син мине гаепләмә дип өстәде. Мин сиңа һәммә серләрне шишеп бетерә алмадым. Мөмкин дә түгел, ә бәлки кирәк тә булмагандыр. Тик шуны бел, мин сине яраттым, фәкать шул гына. Ул сул беләген күтәрде дә, нык итеп лезвие белән сызып җибәрде. Диванга шалкан ятып, яралы кулын чиләктәге суга тыкты. Бираздан ничектер тынычланып киткәндәй булды. Әкренләп кирфекләре авырая башлады. Менә бу дөньяның тагын бер үги баласы китеп бара дип уйлады ул, үзенә читтән карагандай. Туган иленең газиз баласы китә дияргә дә булыр иде бәлки. Ләкин баласымысың мин бу илнең? Мортаза үги әнисенең авыр тормыштан иртә җирчыкланган кырыс чырайын күз алдына китерде. Ул апакай үз балаларына караганда Зарема белән Идрисның башларыннан ешрак сыйпый иде билгеле. Туры килгәндә конфетны дә аларга күбрәк биргәндер. Ләкин Мортазаны да аш ялангач йөртмәде. Укудан тыймады. Авырганда тәрбияләде. Әтисе белән бергәләп, чын күңелдән кеше итәргә тырышты. Әсең менә бу ватан дигәне нинди мөнәсәбәттә булды Мортазага? Атасын иленнән, ата-баба җиреннән сөреп, кол хәленә куйды. Анасын зинданга ябып, агу салды. Мортазаны туганчы ук нәселсез итте. Ватан шундый була микәнни?
Мортаза үч алырга теләгән иде, ләкин анысы да барып чыкмады. Ничек дигән әле шагыйрь Абдулла Тукай: «Көчләремне мин кара көннәргә саклый алмадым. Көннәремнең һичберендә чөнки ак ди алмадым. Кайтмады үч, бетте көч, сынды кылыч, шул булды эш. Кирләнеп беттем үзем, дөньяны паклый алмадым. Алмадым. Әйлүсә дөньяны пакларга тырыша. Мортазаның уйлары чуалды, башын томан сарды. Кадерле Вилен, бу хатны язу бик авыр, әмма язмый да булмый. Мин кияүгә чыгам. Ярешкән кешемә синең хакта сөйләдем. Ул һәммәсен аңлады, кичерде. Тик бер шарт белән. Минем тормышымда син һичбер вакыт күренергә тиеш түгел. Хуш, бәхетле бул. Басу капкасын чыккач та, сулга кайрылгач та, их дускаем, рәхәт яшә, миннән айрылгач та. Заһидә. Бу юлы Виленне туктатып калырдай көч юк иде инде. Ул поезга утырмады, самолет белән Мәскәү аша китте. Бер очкыштан икенчесенә күчеп, төнне дә очарга туры килде. Көн яктырганын ул аэропортта көтеп алды. Иртүк автобуска утырды. Озакка сузылган очыштан, йокысыз төннән соң Виленнең башын томан сарган. Уйлары бутала иде. Биредәге мөхит аңа бөтенләй ят тоелды. Мәскәүдә әле кар да эреп бетмәгән, ә биредә агачлар яфрак ярган. Халык җиңел чаплаш, костюм киеп йөри. Тирә-юньдә айкалган кешеләрнең күбесе шәрык кыяфәтле булуы күзгә ташлана. Һәр нәрсә синең биредә чит ят икәнлегеңне искәртеп тора кебек. Заһидә монда ничек яши ала икән? Алып китәргә кирәк аны. Бүген үк алып китәргә. Ул эченнән генә шушы сүзләрне тәкрарлый, ләкин күңел түрендә моңа ышанычы кимегәннән кими бара иде. Исеме хат конвертларындагы адрес буенча гына таныш кичкенә поселокка ул төш вакытындарак барып җитте. Бу сәгатьтә Заһидә өендә түгелдер дип уйлады һәм туры мәктәпкә китте. 2 катлы бинаның коридорында тынлык, дәресләр бара иде. Аргы баштан яулык бәйләгән өлкән яшьтәге хатын килеп чыкты. Заһидә: «Кадәрмәтова дисезме?» дип кабатлап сорады ул гаҗәпләнгәндәй. Башлангычта укыта бит ул. Аларның дәресе бетте инде. Кай тирәдә яшәгәнен әйтегез әле зинһар. Хатын аңа текәлеп карады да: «Сез аның кемесең?» дип сорауга сорау белән җавап бирде. «Мин, дусларбыз, якташлар». «Дус?» Хатынның карасу чырае тагында караңгыланып киткәндәй булды. «Алдан мин барып әйтим аңа, хуп», диде аннары. «Син монда торып тор. Кем килде дияргә соң?» Вилен портфеленнан кәгазь каләм алып, калтыранган кулы белән ашыгып сыргалады. «Мин килдем, Заһидә. Вилен». Бу язуны алуга йөгереп килеп җитәргә тиеш иде ул. Ләкин шактый вакыт узганнан соң урамнан ашыгып теге апаның килгәне күренде. «Бер сәгатьтән очрашырбыз» дип әйтте, диде ул, күзгә туры карамый гына. Әнә тегендә автовокзал кафесы янында көтәргә кушты. Юл уңаенда бер хатын чәчәк сатып тора иде. Вилен оннан тюльпаннар алды да, ачык һавадагы өстәлләрнең иң кырыйдагысы янына утырып, официант малайдан чәй китерүен сорады. Өстәлләр тирәсендә кеше бетеп тормый. Автобустан төшкәннәрнең кайберләре тиз генә тамак чылатып ала. Кайсылары ныклап ашарга утыра иде. Ни өчен мондый ыгы-зыгылы тузанлы урынны сайлады икән Заһидә? Оларга аулак җир кирәк бит. Ни зарыгып көткән булса да, Вилен аны ерактан танымады. Халык арасында озын итәкле, алсу костюм кигән, башына шундый ук алсу ефәк яулыкны бик килешле итеп бәйләгән, бала күтәргән яшь хатынны күргәч, үз алдына: «Менә бит, ямсыз киенгән бу кара халык арасында зыялылары да бар икән», дип уйлап куйды. Һәм карашын шундук икенче якка юнәлтте.
узгынчылар арасыннан ак күлмәкле, эре кара бөдрәле таныш сынны эзләде. «Исәнме, Вилен?» Вилен тынсыз калды. Аның каршында сабый бала күтәреп алсу костюм кигән Заһидә басып тора иде. Вилен торып басты да ике кулын сузды. «Исәнме, Заһидә? Син бөтенләй үзгәргәнсең, танымаслык булгансың». Заһидә баланы сул кулына күчереп, бармак очлары белән генә егетнең учына ырынып алды. «Ә син һаман элек кеше икәнсең, Вилен». Вилен тюльпаннарны аңа сузды. Заһидә рәхмәт әйтеп, чәчәкләрне өстәлдәге биек стаканга, кәгазь салфеткалар янына кыстырып куйды. Аннары кара-каршы утырыштылар да сүзсез калдылар. Виленне телсез иткәне бала иде. 4-5 айлык чамасыдыр. Зәңгәр куртка кигезгәннәр, малай булса кирәк. Башлык астыннан кап-кара чәчләре тырпаеп чыгып тора. Кемнең сабые бу? «Менә улым да үсеп килә инде», – диде Заһидә, аның әйтелмәгән соравына җавап итеп. «Гомер уза, бернигә дә карамый». «Улым дисеңме? Заһидә, син миңа кияүгә чыгам дип әле генә яздың бит. Ни сөйлисең син, Вилен? Минем сиңа елдан артык язганым юк инде. Синең өйләнәм дигән хәбәреңне алганнан соң». «Мин өйләнәм? Кайны алдың син аны, Заһидә?» Заһидә баланы тезенә утыртып, сумкасыннан конверт чыгарды. Вилен кулы белән язылган хат иде ул. Ләкин сүзләре, аларны укыган саен, егетнең башында чәч төпләре кымырҗый башлады. «Мин язмадым моны. Синең кулың түгелмени? Минем кул, ләкин охшатып язганнар моны. Заһидә, бу хата, коточкыч мәкер, моны...» Ул махсус органнар турында әйтергә теләде, ләкин телен аркылы тешләде. «Син шушыңа ышандыңмы?» дип кенә әйтә алды ул. «Син миңа баштук өчен дөресен әйтмәгәнсең бит. Мин сине яраттым, Заһидә, яраттым, яратам. Син мине яратмыйсыңмыни инде?» Заһидә башын иеп, шыңшый башлаган баланың битенә битен терәде. «Шу, Мортаза, кыбырсыма. Егет кеше бит син». «Мортаза?» «Әйе, Мортаза. Әтисе шулай кушты». «Әтисе? Кем соң аның?» «Минем белән бер язмышлы кеше, Кырымнан, укытучы, бергә эшлибез». «Заһидә, син аны миннән өстен күрдеңме?» «Судта мин сине көткән идем», – диде Заһидә, башын читкә борып. Ул гүяки каршысында утырган кешегә түгел, үз-үзенә сөйли иде. «Минем адвокатым Вилен Кончуров, ул килсен дигәч, авызларын шалшайтып көлделәр генә. Шунда мин аңладым, син адвокат түгел икәнсең». «Кем син?» Заһидә күзләрен тутырып аңа текәлеп карады. Аның карашыннан таныш нур, салават күпре кебек күп төсләрне, мең төрле хисләрне, мәрхәмәтле кайгыртуны, туганнарча якын итүне, аналарча куанычны, Ләйлә кебек сөюне һәм шуның өстенә үпкәләүне дә, гафу итәргә, кичергә әзер торуны да, һәммәсен сыйдырган яктылык бөркелде. Булай итеп фәкать ул гына, Заһидә генә карый ала иде. Һәм Вилен аның өчен ярты гомерен бирергә әзер иде. Тик калган яртысы, җирдә яшәгән хәтлесе аның белән бергә генә узсын. «Әйе, мин адвокат түгел, ләкин сине якларга теләдем, якларга тырыштым, Заһидә. Кем син?» «Минме? Һөнәремне беләсең киләме? Мин...» Виленның сүзе киселеп калды. Берничә җөмлә белән әйтә торган түгел, озаклап аңлатырга кирәк иде. Әмма дәүләт серен булай сүз арасында гына шишу, антыңны ансат кына бозу мөмкин түгел. «Заһидә, мин сине алырга килдем. Әйдә китәбез», – диде Вилен, аңа таба ауыша төшеп. «Хәзер машинага утырыйк та китик, баланы үз балам кебек карармын, Заһидә». Малай кыбырсый, әнисенең күкрәк турын тырнаштыра, мөгаен тамагы ачкан иде. «Бу баланың хакы минекеннән өстенрәк», – диде Заһидә, малайның кара башын сыйпап. «Мин аны үз әтисеннән аермаячакмын». Вилен өстәл аркылы сузылып, аның беләгеннән тотты.
Заһидә аның бармакларын этеп, уң якка күз сирпеп алды. «Кем ул анда?» дип сорады Вилен. Аргырак өстәл янында 3 егет утыра. Берсе дә бу тарафка карамаган, үз сүзләре белән мавыккан иде. Ләкин аларның киеренке җилкәләреннән ничектер сагаеп утырганнары, диккатләре бу тарафка юнәлгәне сизелде. «Син бу баланың әтисен ияртеп килдеңме әллә?» «Әй, ул монда», – диде Заһидә. «Бала анасының намусына тузан бөртеге кунарга тиеш түгел. Шуңа күрә...» Вилен хәлсезләнеп, кире артка авышты. Ул чарасызлыгын аңнаган иде инде. «Күзәтүчеләрең артыңнан йөри, ә син барбыр, бала күтәргәнсең», – диде ул, рәнҗешен яшерә алмыйча. Заһидә ялт итеп аңа күз генә салып алды. Вилен аның хәлен сүзсез аңлады. Бу минутта бала анасының намус калканы иде. Әгәр кулында сабые булмаса, Заһидә сөйгәненең сузылган кулын кире этәрә алмас иде. Хисләрен тыярга көче җитмәс иде аның. «Миңа китәргә вакыт», – диде Заһидә, баланы кулында тирбәткәләп. «Бер генә сүз, Заһидә, соңгы үтенечем. Әгәр бер хәл килеп чыкса, сиңа ярдәм кирәк булса, һәм ул ярдәмне беркем дә күрсәтә алмаса, син миңа зинһар хәбәр ит». Заһидә аңа гаҗәпләнеп карады, дәшмәде. Яна баласын иркәләде. «Бу бик җитди, Заһидә. Шундый хәлнең булуы ихтимал, фәкать мин генә сиңа ярдәм итә алачакмын». Бу сүзләрнең төп мәгънәсен аңлату өчен Вилен үзенең шөгылен дә, Заһидәгә нинди укол ясаганнарын да әйтергә тиеш иде. Ләкин шул ук вакытта бу Заһидәнең бәгыренә китереп ору белән бер булачак иде. Вилен моны эшли алмады. Ул эшеннән: «Ул бу була калса, мине исеңә төшерми калмас, хәбәр итәр», дип юанды. Алар кул бирешми генә хушлаштылар. Заһидә Мортазаны күтәреп, шәм кебек төс, биек тупыллар тезелеп баскан аллея буйлап китеп барды. Кафедагы ирләр дә кузгалып, шул тарафка атлады. Һәм тиздән алар артыннан алсу күлмәкле сын күренмәс булды. Соңгы очрашуның истәлеге булып, сусыз стаканда кызыл гөлләр генә утырып калды. Мәкернең мәхәббәтне җиңүе беренче генә идемени? Мәдинә Маликова. Кызыл гөл. Ул көнне Илүсә заводка тагын килде. Проходнойдагы турникетның эленмәле канатлары арасыннан узганда, аның күңеле каршылыклы хисләрдән бәргәләнде. «Ник килдем инде, я? Монда мине көтеп торган кеше юк лабаса. Күргәч, кәефе генә кырылыр. Мине берәр төрле кимсетү, рәнҗетү ягын гына карар. Әгәр дә ачыктан-ачык сөйләшә алсак, бөтенләй башкача булыр иде дә бит. Ләкин ачылырга теләми шул ул. Ә бәлки чыннан да миннән гайрәте чиккәндер. Мортаза турында шулай уйлады ул. Күңел бәргеләнә, әмма аяклар үзләреннән үзләре шушы тарафка тарта иде. Һәм менә ул элек килгәнендә төгәлли алмаган эшен тамамлауны сылтау итеп, кечкенә чиләк, банкалар салган сумкасын күтәреп, проходнойдан үтеп китте. Цехка кергәндә, тезләре калтыранганын тоеп, эштән генә үзен тиргә балды. «Ни булды сиңа? Нәрсә җебеп төштең? Ул караңгы чырай күрсәтә дип, дөньяң җимерелмәс лабаса». Ләкин йөрәк тынычлана алмый. Һич кайчан булмаганча тынгысыз тибә. Ниндидер бәхетсезлек булгандай шомлана иде. Күңеле дөрес сизгән икән. Мортаза урынында юк иде. «Бездән китте ул», диделәр. Илүсәнең кулыннан сумкасы төшеп китте. Аның эчендәге пыяла савытларның чылтырап ватылганы ишетелде. «Ничек эштән китте? Ни өчен?» дип,
аңлый алмыйча кат-кат сорады ул. «Аның ни гаҗәбе бар?» – диде цех начальнигы. «Бездә кыскартулар бара бит. Күрмисезмени, цех тик тора». Илүсә кинәт борылды да заводның проходноена таба йөгерде. Ничек троллейбуска утырганын, ничек баракка барып кергәнен сизмәде. Мортаза өендә юк иде. Кыз урамга чыкты да, башын иеп уйга калды. Ул инде үзенең үпкә сапкаларын оныткан, бәгырне бер генә борчу телгәли иде. Мортаза кайда, нишләп йөри? Теге чакта да стукач дип бер картны тотып тукмаган булган. Бу хәлендә тагын әллә ниләр кыланып ташламагае. Аның дуамаллыгы белән янында бер тотынып торыр кешесе дә юк бит ичмасам. Хәленә керүчесе юк. Илүсә егетнең хәлен бик аңлый иде. Тик моңарчы бу хакта ачыктан-ачык сөйләшеп аңлашырга җай гына табылмады. Җүләр, мин җүләр дип тиргәде ул үз-үзен. Узган юлы ник шулай борылып китеп барырга иде инде? Ул бит мине яратмаганга түгел, үзен миңа лаек санамаганга шулай кыланды. Аңлый идем, белә идем, тик горурлыгымны җиңә алмадым. Әгәр дә каядыр бөтенләйгә китеп барган булса, ярыйла бер фаҗига килеп чыкмаса. Шомлы уйлар учагында янып, урам уртасында сәгатьләр буе басып торып та булмый. Илүсә ниһаять троллейбуска утырды да эшенә китеп барды. Ләкин җанга тынгы иңмәде. Киресенчә, эшнең януына чыдап торырлык түгел иде. Өйгә кайткач, әтисе аның йөзенә текәлеп карады да, ни булды дип сорады. Барысы да тәртиптә, әти. Теге егет белән ачуланыштыгызмы әллә? Ник алай дип сорыйсың? Төсең качкан. Мин аны күрмәдем бүген. Әнисе турында тагын ниләр белде икән? Сора әле син аннан. Газетага язарга дисеңме әллә? Нигә язмаска? Бик кызыклы язмышлар бит. Һәм гыйбрәтле. Илдар Бәдретдинов башын иеп уйлап торды да, андый язмышлар турында кешеләргә сөйләргә кирәк дип куйды. Безнең барыбыз өчен дә бик зур сабак бу. Әти, аның хәзерге хәлен белсәң иде. Нәрсә, ни булган? Үзем дә белеп бетермим. Илүсә ашыгып халатын салды. Чалбарлы костюмын киде дә ишекне ачты. Син кая дип, аш бүлмәсеннән йөгереп чыккан әнисенә, мин хәзер диде дә баскычтан аска таба томрылды. Ярты сәгатьтән ул баракка атылып барып керде. Бүлмәнең ишеген кайрып ачты һәм диван янына барып тезләнде. Ни булды? Ни эшләдең син, Мортаза? Җавап булмады. Ләкин Илүсә хәлне аңлаган иде инде. Ул чиләкне читкә этәрде дә, егетнең изүен ачып, яңагын аның күкрәгенә терәде. Йөрәгенең саңгырау гына лепелдәвен сизгәч, күзләреннән яшь атылып чыкканын тойды. Син исән, бәгърем, исән, исән. Илүсә егетнең салынып төшкән хәлсез беләгеннән кызыл тасма сузылганын күреп, диван япмасының пычмагын теше белән йыртырга тырышып карады. Булмады. Өстәлдән лезвие алып, каты тукыманы телеп җибәрде. Аннан озын тасма йыртып алды да, Мортазаның беләген кысып урады. Аннары коридорга чыгып, күршенең ишеген шакыды. Флёрага, зинһар, ашыгыч ярдәм чакырыгыз, Мортазаның хәле начар диде. Үзе кире бүлмәгә кереп, диван янына тезләнде. Җаныкаем, ни булды? Нишләп болай күгәрде синең битләрең? Кайда болай кыйнадылар сине? Кайларда йөрдең син? Ник минем яныма килмәдең? Синең өчен ничек üzгәләнгәнемне белсәң иде. Илүсә шулай сөйләнә, үзе тыелгысыз йылы иде. Күз яшьләре белән бергә аның соңгы көннәрдә булган сызлануы, шикләнү икеләнүләре агыла иде кебек. Ниһаять, ул сөйләнүдән туктады, тик сулкылдавын тыя алмады. Шунда Мортаза кирфекләрен күтәрде. Сиңа килергә кирәкме иде, диде, хәлсез тавыш белән. Без барыбер бергә була алмаячакбыз. Мортаза,
Син мине яратмыйсыңмы нисең? Мин сине шундый яратам, Илүсә. Синсез яши алмыйм. Шуңа күрә дә мин бүген... Син минем аркада шушы эшне кылдыңмы әллә? Мин сиңа кирәк түгел, Илүсә. Син барысын да белмисең генә. Әгәр белсәң, шунда ук ташлап китәчәксең. Шуңа күрә бүген килмәвең яхшырак булыр иде. Мортаза, бәгырем, алай димә. Мин беләм, җаным, барысын да беләм. Илүсәнең күзеннән тагын тыелгысыз яшь агылды. Шул ук вакытта иреннәрендә елмаю яктысы кабынды. Мортаза яткан урыныннан калкынырга омтылыш ясады. Нәрсәне беләсең? Соң нәрсәне дип табибәлә баса мин? Әллә оныттыңмы? Белгәч, ник соң син монда? Мин дә бит синсез яши алмыйм, Мортаза. Син кирәк миңа. Ник? Ник кирәк мин сиңа? Мин яратам сине, Мортаза. Минем кебекне яратып буламыни? Ул бит икәү арасындагы мөнәсәбәтләрнең бер ягы гына, Мортаза. Яратышкан кешеләрнең күңелен бер-берсенә мең төрле ефәк җеп бәйли. Салават күпере кебек. Безнең арада үрелгән җепләрнең берсе тыныклангандыр да, бәлки. Ләкин башкалары нык, ачык, таза бит. Шулай түгелмени? Әгәр без бергә булсак, нечкәргән җепне ныгыту чарасы табылмасмыни? Ләкин минем бу хакта уйлыйсым да килми бүген. Син исән, без бергә. Нинди зур бәхет. Әти дә сине чакыра, ул көтә сине. Битләр рәткә кергәч инде. Илүсә Мортазаның күкрәгенә башын салды. Егет кулы белән аны үзенә кысты. Аның да күзләре яшьләнгән иде. Ләкин ул моны сиздермәскә тырышты. Мортазаны бер атна хастаханәдә яткырдылар. Битендәге таплар исә 10 көннән артыкка сузылды. Илүсә белән алар көн саен очрашып тордылар. Күңелне кыршаулап, тынны кысып торган бикләр ачылды. Җанга көн яктысы үтеп кергәндәй булды. Инде бер нәрсәне дә яшермәскә, барысын да ачыктан-ачык әйтергә була иде кебек. Мортаза теге көнне ниләр булганын, үзен кем кыйнаганын да сөйләп бирде. Дөрес, кызгандырырга тырышып та, ярсып та түгел, бәлки көлке итеп тасвирлады ул бу хәлләрне. Әгәр аяк астында әнчекләр булганмасамы, теге салам чәчле кыз арага кирип кысылмасамы? Беләм инде, беләм. Бетерә идең син аны, дип көлә Илүсә. Әле дә Алла саклаган. Ул шөкер итсен, ул аны Алла саклады. Аңлашкач, киңәшкәч, бергә-бергә уйлашкач, элек бик авыр һәм гәрлек булып тоелган нәрсәләр җиңел генә хәл ителде дә куйды. Марат Бәдретдинов редакциясе менән Вика фирмасына шалтыратып, Мортазаның бөтен документларын соратып алды. Теге сугыш чукмарларының закон белән бәйләнешәсе килми икән, йөгерә-йөгерә һәммәсен китереп бирделәр. 200 тәңкә акчаны да кире кайтардылар хәтта. Менә ниһаять кызның әтиәнисе белән танышыр көндә килеп җитте. Мортаза Илүсәне эшеннән каршы алырга китте. Иртәрәк иде әле. Сәгать 5 кенә, юл уңайыннан бераз әйләнеш ясап, шәһәр бакчасына керделәр. Домино сугып утырган бабайлар, скамьяләрдә сөйләшеп утырган әбиләр яныннан уздылар. Уртадагы киң агач диванга барып утырдылар. Каршыдагы фонтан бихисап тамчыларын өскә бөрки. Бронза савыт өстендә өрфиядәй рәшә хасил булган. Анда бик нәфис салават күпере тирбәлә. Төсле нурлар арасыннан шук мәхәббәт алласы алтын угын сузган. Тамчылар шыбырдап киң табакка кыйыла. Аның тирәсендә соң чәчәк ата торган кызыл тюльпаннар балкый. Я Раббым, табигатьнең кодрәте белән адәм баласының якты хисләре, көлемсәр холкы, уңганлыгы, кулының осталыгы бергә үрелгәч, нинди гүзәллек
хасил булган. Мортазаның күңеленә дә Салават күпере төсләренә манылган җиңелчә томан саркыды. Күз кирфекләренә фонтаннан бөркелгән дым эленде. Ул гүяки тамчылар арасыннан мәхәббәт алласына таба кулын сузып торган ак күлмәкле кызны күргәндәй булды. Аның да күңелен бизәкле рәшәдәй моң, яман сулык сарган. Менә кыз сынын турайтып басты. Ушындагы тамчыларны гөлләр өстенә сипте дә, борылып читкә атлады. Ике ягына агачлар тезелеп үскән киң юл буйлап урамга таба китте. Аяклары җиргә тими, канат кебек киң җиңнәрендә очынып кына бара сыман. Менә ул урамга чыкты һәм каршы яктагы саллы бинаның ишеге янына барып басты. Ачма ул ишекне. Кермә дип кычкырасы иде аңа. Мортаза сискәнеп кирфекләрен күтәрде. Имән ишек янында кеше кара күренми иде. Гомумән, аннан керүче чыгучы сирәк. Ләкин Мортаза бик яхшы белә. Бинаның ишендә туктаусыз хәрәкәт бара. Анда гүяки зур бер тәгәрмәч җепләре белән бөтен илне уратып алган. Кешеләрнең бергәләшеп яшәвен тәэмин итә торган биниһая зур машина системаның бер тәгәрмәче туктаусыз әйләнеп тора. Адәм балалары булдырган система, аларның кулы белән ясалган һәм хәрәкәткә китерелә торган машина. Тик нишләп соң ул кешеләр файдасына гына эшләми? Нилектән ул Мортазаның әнисе кебекләрне эләктереп ала да изеп ыргыта? Ул тәгәрмәчне хәрәкәткә китерүчеләрнең күпчелеге тикшерүче Сидоров та, табибә Эльза Бруновна да, башкалар да асылда начар кешеләр түгел бит югыйса. Нилектән бу? Илүсә сак кына аның иңенә ырынды. Син нишләп болай моңайдың әле? Мортаза иягы белән бакча юлының аргы башына аннан күренеп торган бинага ымлады. Система турында уйлыйм диде. Нигә ул шундый аяусыз икән? Система кызгану дигән нәрсәне белмиде минем әти, дип җавап бирде Илүсә. Ләкин нишләп? Ул бит давыл түгел, яшен түгел, табигать афаты түгел. Җәмгыятьне кешеләр үзләре кора, бергә оешып яшәүнең тәртипләрен алар урнаштыра. Ягъни системаның нинди булуы аларның үзләреннән тора. Кемнәр алар? Без дияргә кирәктер. Без дә кеше бит. Ләкин бу без урнаштырган система түгел. Мин нишли алам? Һәр хәлдә җибеп төшәргә ярамый. Явызлыкка бирешеп торалар димени. Син менә баш иеп кенә яшәргә риза түгел бит. Йодрыгыңны эшкә җигәргә генә торасың. Анысы бар шул. Әнигә охшаган мин. Әнине дуамал иде диләр. Әгәр синең әниең кебекләр булмаса, бу дөньяны тоташ явызлык басып киткән булыр иде инде, дип нәтиҗә чыгарып куйды Илүсә. Шундыйлар каршы торганга күрә явызлык күпмедер авызлыклана, системада барбыр яхшыга үзгәртелә. Тик бирешергә кирәкми. Вәгъдә бир миңа. Җибеп төшмәскә, бирешмәскә. Вәгъдә. Вәгъдә. Мортаза елмаеп аның кулын кысты. Һәм җанында да, тәнендә дә моңарчы сизмәгән ныклык тойды. Ә мәхәббәт алласы көлеп шаярып алтын угын төби. Фонтан рәшәсендә Салават күпере балкый. Түтәлләрдә кызыл гөлләр кирфекләрен ачкан. Кояш гөл бакчаны, тынгысыз урамнарны, иске шәһәрне дә, яңа шәһәрне дә җылы нурга күмгән иде. Рамил Вазиев укыды.